Рабит Батулла. Юл буенда зәңгәр чәчәк. Укый Илнур Закиров. Алиһә. Җир башына килеп җиткәч, Айдаш баба атларны чирәмгә җибәрде. Үзе басу читендә моңаеп торучы урак машинасын көйли башлады. Атлар ара-тирә пышкыра-пышкыра салмак кына печән кыркый. Маллар тирәсендә канга сусаган бөҗәкләр кайнаша. Бөҗәкләр ач, кан эчәргә тели. Бишара малкайлар тибенә, койрыклары белән тәннәренә сыдырып алалар. Кигәвеннәр бигрәк тә Рикәкәгә каныга. Рикәкә күтәрәмнән мантып килүче карт алаша. Кан ичкечләр белән көрәшүе аңа аеруча кыен. Картайып беткән атның арык тәненә йөзләп чебен, кигәвен, әллә ничә бөгәлчән ябышкан. Чебененә атның әллә ни исе китми китүен, кигәвененә дә түзәр иде әле, әммә дә бөгәлчәнгә чыдый алмый хайван, бишара. Бөгәлчән ябышса, хәле беткән атны түгел, үлеп ята торган хайванны да сикертеп торгызыр, валлаһи. Ярмөхәммәт үлән себеркесе белән атның ике бот арасын чаба. Кырсак асларыннан бөгәлчәннәрне куа, чебен черки кигәвеннәрне сыдырып төшерә. Бишара мал шул чакта рәхәтләнеп куя. Тибенүеннән туктап, рәхмәт йөзеннән Ярмөхәммәткә карап ала да, ишетелер-ишетелмәс кешнәп, янә чирәмгә иелә. Айдаш баба машинаны көйләп бетерде дә, арыш арасына кереп китте. Ул зәңгәр чәчәк өзеп алды. «Эй, Айдулла бабай!» – дип кычкыра уракчылар. «Сузма! Вакыт яна, арыш яна! Әнә көлтә бәйләүчеләр килә!» Айдаш карт ишетмәде дә шикелле. Ул чәчәктән карашын аермаенча, арыш арасыннан чыгып, Ярмөхәммәт янына килде. «Улым, менә кара!» – диде Айдаш баба. «Бу һиндыба чәчәге. Синең кулыңда да һиндыба чәчәкләре». Ярмөхәммәт бабасы кулындагы чәчәккә карады. Зәңгәр чәчәк кәсәсендә чык тамчысы күрде ул. Әллә чык тамчысы, әллә чәчәкнең күз яше. Ярмөхәммәт кулындагы бер учма үләнгә бакты. Чәчәк дип әйтерлеге калмаган. Үлән сабаклары ат канына буялып, изелеп беткән. «Әнә», – диде Айдаш карт. «Басу читендә дә һиндыбалар үсә». Ярмөхәммәтнең карашы юл буендагы саф таза зәңгәр чәчәкләргә күчте. Үсеп утыручы чәчәкләр йылмая иде шикелле. «Син озак карап тор, күзеңне йоммыйча кара», – диде бабай. Бабасының ни әйтергә теләгәнен Ярмөхәммәт аңламады. Вакытлар узар, еллар артта калыр. Соңыннан ул барысында төшенер. Бабасы аңар: «Һиндыба чәчәгенә озак карап тор, күзеңне йоммыйча озак кара» дигән сүзе астына, бу чәчәкне чәчәккә дә санамыйлар, бу чәчәктән тақия да урмыйлар, бу чәчәкне өзеп өстәлгә дә куймыйлар. Шулай да син, Ярмөхәммәт улым, игътибар белән, күңел күзең белән кара һиндыба чәчәгенә. Шунда син һиндыбаның серле матурлыгын күрерсең, дигән мәгънә салып әйткән булган икән. Матурлыкка тел тидерергә ярамый, матурлык турында сөйләшергә дә ярамый. Матурлыкка карап сүзсез генә сокланалар дигән мәгънәдә булган икән Айдаш картның шушы ике авыз сүзе. Күңел күзең белән кара, улым, күңел күзең белән. Ярмөхәммәт бабасы әйткәннәрне ишетми иде инде. Ул мөгъҗизалар дөньясына керә барганын тойды. Юл буйларында арыш басуы эчендә үсеп утыручы озын сабаклы, сирәк чәчәкле бу үсемлекне 1000 тапкыр күреп тә аңа игътибарсыз узган Ярмөхәммәт бүген бер ачыш ясады. Һиндыба иң матур чәчәк икән ләбаса. Ярмөхәммәт башта сыек зәңгәр төстәге 17 кәсә яфрак сынады. Чәчәк кәсәләре кинәт зурая башлады, чәчәкнең төсе күз алдында үзгәрә, тагын да ачыклана бара. Җанлы нәрсә кебек чәчәк сулый. Кәсәләрдә михрбан нуры балкый, чәчәк тагын да зурая. Бөтен дөнья зәңгәр су ефәккә уранган да, Ярмөхәммәтне
ихтыярсыз Ярмөхәммәтне салмак кына бөтереп, үзенең салкынча нәфис кәсәләренә төреп, эчкә, серле чәчәк дөньясына алып керә. Әллә чәчәк зурая, әллә Ярмөхәммәт бәләкәйләнә. Бер мизгелдән соң Ярмөхәммәт чәчәк саршыны җыеп йөрүче кырмыска кебек эчкә узды. Чәчәк дөньясына килеп эләккәч, Ярмөхәммәт башта каушап калды. Бу дөнья шул кадәр зур икән, әмма таныш түгел. Кая барырга белмичә, байтак аптырап торды Ярмөхәммәт. Ул сыек зәңгәр табигать эченә кергәнен аңлады. Бу матур төсне чагыштырыр өчен бүтән төс юк. Күк йөзенә охшаш табигать бу, ләкин күк йөзе тыныграк була бит ул. Бала чыгарганнан соң, сыерчык ватык йомырка кабыкларын тышка ташлый. Яз көне ул кабыкларны Ярмөхәммәт җыеп алган иде. Җыеп алды да, өйгә алып кереп, бергә кушып ялгады, бер бөтен йомырка барлыкка килде. Кушалмаганнарын ул гөл савытындагы туфракка каплап куйды. Гөлнең ямь-яшел сабаклары астында, кап-кара туфрак өстендә зәңгәр су күкәйләр тезелешеп утыра. Шулай ошый Ярмөхәммәткә. Шулай матур була. Чәчәк эчендәге бөтен табигать әнә шул зәңгәрлектә иде. Монда җиләс, салкынча зәңгәр су һава. Зәңгәр су тавыш чыгарып, зәңгәр су чишмә ага. Зәңгәр су чәчәкләр өстендә зәңгәр су күбәләкләр оша. Әдәм заты бар микән бу дөньяда, дип уйлады Ярмөхәммәт. Шулчак «Мин монда!» дигән тавыш ишетелде. Ярмөхәммәт як-ягына каранып алды, ләкин берәүне дә күрмәде. «Игътибарлабрак кара!» диде кемдер. Ярмөхәммәт тавыш ягына текәлебрәк карады. Чишмә янында бер апа басып тора. Апаның өстендә зәңгәр су күлмәк. Әйтерсең лә, бу күлмәкне юл буенда үсүче һиндыба чәчәгеннән теккәннәр. Зәңгәр су апа Ярмөхәммәткә таба атлады. Ул кыймылдамаган булса, Ярмөхәммәт аны бөтенләй күрмәс иде. Зәңгәр су болын эчендә, зәңгәр су чишмә янында, зәңгәр су күлмәк кигән бу апа күренмәскә әйләнә. «Ярмөхәммәт!» диде зәңгәр су күлмәк кигән апа. «Син бәхетле кеше. Син чәчәк эченә үтә алдың. Бирегә узу теләсә кемгә тәтеми. Син табигатьнең иң матур почмагын күрәсең. Син табигатьтәге иң матур төс зәңгәр су төснең серенә төшендең». «Кайдадыр күргәнем бар бу апаны», дип уйлады Ярмөхәммәт. Кемгә охшагансың чәчәк эчендәге бу апа? Күпме генә хәтерләргә тырышса да, Ярмөхәммәт чәчкә кызның кемгә охшаганлыгын исенә төшерә алмады. «Кем син, матур апа?» дип сорамакчы иде Ярмөхәммәт, әммә сулыш алырга да өлгермәде, чәчәк апасы «Мин Алиһә булам» диде. «Син мондагы зәңгәр таулар, зәңгәр болыннар, зәңгәр урманнарда һич курыкмыйча йөри аласың. Зәп-зәңгәр диңгезләрдә туйганчы су кыена аласың. Бу дөнья синеке, синеке генә. Зәңгәр диңгез ярыннан сине берәү дә кумас». «Нигә минеке генә? Ә син, апа?» диде Ярмөхәммәт. Чәчәк Алиһәсе елмайды. Аның ике бит очында матур чыкырчыклар хасил булды. Алиһәнең тешләре шул кадәр ак, хәтта озак карап торсаң, алар зәңгәр су төскә керә башлый. «Ничек алай икән ул?» дип уйлады Ярмөхәммәт. Артык ак булганга шулай зәңгәр төс сирпеләме аларга? Караңгыда озак яткан сөякләр кинәт яктылыкка, һавага чыкса, тиз үзгәрә. Әллә бу апа бик сирәк елмаямы икән? Бит очлары чыкырлы апа бар бит ул. Үзебезнең авылда бар. Тешләре дә шулай аппак, зәңгәр су ак, дип һаман баш вата Ярмөхәммәт. «Факи апа?» Юк. Факи апаның бит алмаларында чыкыр бар. Тик Факи апаның тешләре булай ак та, тигез дә түгел. Факи апаның азау тешләре сары. Факи апа шул азауларын чистарта иза чигә. Күмер белән дә агартып карады, киндер белән дә ышкыды, юк булмады. «Бабай, юк белән маташма, кызым, ул тешләр шулай туган инде, аларны агарта алмассың» дигәч, Факи апа утырып бер җылады да, кабат теш чистартмас булды. Юк, чәчкә кыз Факи апага гел дә охшамаган. «Мин чәчәкнең җаны», диде Алиһә. «Ә син кеше,
Син чәчәк эчендә бер үзең генә булырга тиешсин. Мин монда Галимхан белән Рәүфне дә алып керсәм, дип башлады Ярмөхәммәт. Без монда 3 булыр идек. Чәчәк алиһәсе тагын елмайды. Елмаю белән бер вакытта колакларга гаҗәеп матур бер тавыш сирпелеп узды. Шул кадәр саф, чиста тавыш иде ул. Песнәкнең сайравында да, сандугач җырының бер өлешендә дә, тургайда да бар ул тавыш. Ләкин бу хатын-кыз тавышы, назлы, михербанлы, мәхәббәтле иде. Ярмөхәммәт Алиһәнең көлгәнен ишетте. Бит очындагы чокырлар бу юлы тирәнрәк күренде. Алиһә чалкан ятып, елмайган килеш йоклый торгандыр, дип уйлады Ярмөхәммәт. Эх, аның чалкан ятып йоклаганын күрсәң иде. Күрсәң иде дә, озак итеп рәхәтләнеп карап торсаң иде. Әгәр дә Алиһә йоклаганда, аның бит чокырларына чәчәктәге чык тамчыларын салсаң, түгелер иде микән? Түгелмәс иде. Билләһи түгелмәс иде. Түгелә калса, чык тамчыларын Ярмөхәммәт җиргә төшермәс иде. Иреннәренә алып ишәр иде. Бер чәчәк эченә бер генә кеше сыяла, диде Алиһә. Бик теләсәң дә, синең дусларың монда үтеп керә алмаслар иде. Бер чәчәкнең бары тик бер генә алиһәсе, бары тик бер генә хуҗасы булала. Син хәзер үз дөньягызда юл буендагы зәңгәр чәчәккә карап торасың. Анда сезнең үз дөньягыз, үз вакытыгыз. Син караган чәчәккә бер юлы 3 түгел, 2 кеше дә керә алмый. Хәзер син минем вакытым, чәчәк вакыты белән яшисең. Алиһә кулын сузды. Ярмөхәммәтнең кулы ирексездән Алиһәгә таба тартылды. 2 кул тоташты. Ярмөхәммәтнең тәне буйлап кайнар кан йөгерде. Башта ул аны чишмә тавышыдыр дип уйлаган иде. Соңра аңлады, ул үз канының акканын ишетеп тора икән. Алар җитәкләшеп зәңгәр тауга менеп киттеләр. Тау башыннан бөтен табигать күренә. Болыннар, тугайлар, урманнар, елгалар, барысы да зәңгәр, күп төрле зәңгәр. Болыннарда меңләгән чәчәк бар, бөтенесе дә зәңгәр. Зәңгәр булсалар да бер-беренә таш охшаш түгел. Күк төслесе, куе зәңгәр, сыек зәңгәр, зәңгәр су, төтен төслесе, аларның һәммәсеннән дә тагын күп төсмерле буяулар аерылып чыга. Меңләгән зәңгәр күбәләкләр дә бер-береннән нык аерыла. Таудан алар урманга таба китте. Табигатьтә 7 төс бар, диде Алиһә, урман юлы буйлап барганда. Ләкин 7 төснең һәрберсе бихисап күп төсмерләргә аерыла. Игътибарсыз карасаң гына, бөтен дөнья бер зәңгәр төстән генә тора кебек. Янәшә куйсаң, син күрерсең. 2 бер төсле күбәләк тә, 2 бер төсле чәчәк тә юк. Шулай хозурланып алар озак йөрде. Алиһә Ярмөхәммәтне үз өенә алып кайтты. Алиһәнең ханәкәсе, ягъни ял ие, урман белән елга тоташкан тугайда иде. Алиһә бердән-бер кунагын чәчәк кәсәләренә җыелган чык белән сыйлады. Шушы бер бөтен гүзәллек атрафында алар икәүдән-икәү генә татлы ширбәт эчеп утыра. Һәр хәрәкәтеннән тәм табып, Алиһә ашыкмыйча озак итеп, аеруча бер канәгатьлек белән чык тамчыларыннан чәй әзерләде. Чәйне ул изге эш башкаручы фәрештәдәй тәфсилләп, бер кәсәдән икенчесенә авыштыра-авыштыра, ниндидер тылсым дугалары укыгандай сөйләнә-сөйләнә пешерде. Аннан соң янә чәчәк кәсәләргә бүлеп чыкты. Әзер булгач, иң беренче кәсәне Ярмөхәммәткә сузды. Изге ва олы кешегә сузган кебек зурлап, түбәнчелек белән тез йөгенеп, баш иеп тәгъзим ясап, 2 куллап сузды Алиһә кәсәне. Ярмөхәммәт 2 куллап кәсәне алды. Алды да рәхмәт йөзеннән җиңелчә генә баш какты. Ярмөхәммәт кәсәне иреннәренә китереп җиткергәч кенә, Алиһә үз кәсәсен тотты. Ләкин эчәргә ашыкмады. Ул Ярмөхәммәтнең эчә башлавын көтә иде. Ярмөхәммәт сакланып кына иреннәрен кәсәгә тигезде. Сизелер-сизелмәс кенә 2 куллап кәсәне авыштырды да, бер йотым чәй уртлап куйды. Ярмөхәммәт илаһи тәм татыды. Шунда гына Алиһә үз чәеннән авыз итеп куйды. Ярмөхәммәтнең ләззәт тойганын Алиһә күрде. Ул ясаган чәйне, ул әзерләгән ризыкны
аның бердән-бер әдәме бик тә ошатты. Шәй әзерләүчегә шуннан да зур шатлык юктыр ул. Шәйнең бик тә тәмле икәнлеге Ярмөхәммәткә бик тә ошаганлыгы күренеп тора. Күренеп торса да, Ярмөхәммәт чәчәк кызның тагы да күңеле булсын дигәндәй әйтеп куйды. «Шәең тәмле», диде. Алиһә елмайды. «Мин бик шат». Ярмөхәммәт бу сүздә ике мәгънә барлыгын сизде. Ни өчен Алиһә шат? Ул ясаган шәйнең Ярмөхәммәткә ошаганынамы? Әллә менә шулай Ярмөхәммәт белән икәүдән икәү генә шәй эчеп утыргангамы ул шат? «Минем сыем сиңа ошаганга», диде Алиһә. Әйтерсең лә ул Ярмөхәммәтнең ни уйлаганын укып утырган. Әгәр ошамаган булса, мин хәсрәттә калыр идем. Кешегә шатлык китерүдән тәм табу әдәмнәрнең максаты. Димәк, әдәмнәр үзләренә шатлык тәм табу өчен генә бүтәннәргә яхшылык кыла, диде Ярмөхәммәт үзе дә сизмәстән. Алиһә тамагына кылчык кадалгандай кинәт төртелеп калды. Елмаюы юк булды. Ярмөхәммәт аның йөзендә каушау шаукымы күрде. Ләкин Алиһә тиз тынычланды. Ул уңайсыз елмайды. «Дөрес бит инде», диде Ярмөхәммәт аклангандай. «Чәчәк апа, миңа ошасын өчен син шәй тәмләдең. Шәй миңа ошады. Шәй миңа шатлык китергәнгә син шатландың. Син шатланганга мин сөендем. Мин сөенгәнгә син куандың». «Дөрес», диде чәчәк кыз. «Син куанганга мин куанганга син бәхетле. Бәхет түгәрәк булсын өчен шулай кирәк. Бәхет чылбырының бер быжырасы өзелсә, бәхет мөкәммәл була алмый, Ярмөхәммәт. Синең яшь зиһенең катлаулы мәсьәләләргә яшьтәшләреңнән иртә тотынган. Аңладым. Яхшылык кылуның төбендә дә алыш-биреш ятамы, юкмы дигән фикер килде синең башыңа. Ягъни, үземә сөенеш эзләп, мин сиңа сөенеш бирәм. Булсын. Кешегә тән җәзасы, кайгы-хәсрәт китереп, үзеңә рәхәт тапканчы, кешегә сөенеш биреп, ләззәт алу бихисап мәртәбә яхшы. Ярмөхәммәтнең җыерылып килгән кашы язылды. Алиһә тагын елмайды. Ярмөхәммәт артык эчкәре кереп адашканлыгын аңлады да сүзне икенчегә борды. Матур апа, син нигә ялгызың гына яшисең? Син миңа апа димә, Ярмөхәммәт. Мин Алиһә булсам да, бары тик шушы чәчәк эчендә генә баш җан. Ә син миннән олы. Син чәчәктәге мөхиткә дә, миңа да хуҗа. Алиһә бу сүзләрне бик зур кыенсыну белән әйтте сыман. Теләмичә әйтте кебек. Алиһә күңелендәге билгесез бер сагыш Ярмөхәммәтнең күңеленә дә төште. Ямансу мөхит барлыкка килгәнне Алиһә тиз сизенде. Ярмөхәммәт Алиһәнең елмаюын теле иде. Алиһә елмайды. Менә булай рәхәт Ярмөхәммәткә. Ә кем дип эндәшим соң мин сиңа, диде ул кыюланып. Чәчкәм диген, яки Алиһәм дип әйт. Чәчкә белән Алиһә азагында авазы кушсаң, минем чәчкәм, минем Алиһәм килеп чыга бит. Алай ярыймы соң, матур апа? Ярый, Ярмөхәммәт, ярый. Нәкъ шулай әйтергә кирәк тә. Син хуҗамында. Күпме яшисең син чәчәк эчендә? Минем яшем юк. Мин хәләк булсам, башка чәчәктә яралам. Мин сине бик озак көттем. Шулай да син бик вакытында килдең минем янга. 9 ел элек мин бит әле дөньяда да юк идем, матур апа. Минем өчен син бар идең инде, Ярмөхәммәт. Менә син хәзер бардан да баррак. Мин ялгыз түгел. Минем бу дөньямны күрүче бар. Ул син, Ярмөхәммәт. Чәй әзерләргә, ширбәт куярга минем әдәмем бар. Ул син. Ә нигә мин? Монда башка бер кеше кергән булса, диде дә Ярмөхәммәт кинәт туктап калды. Ул син барыбер бәхетле булыр идеңме, дип сорамакчы иде. Алиһә Ярмөхәммәтнең ни өчен төртелеп калганын аңлады ахрысы. Аның битендәге чокырлар тигезләнде. Ул күкрәгенә төшкән тылымнарын берәм-берәм артка чөйде. Алиһәнең чәче шем кара икәнле. Шул кадәр кара, шул кара тылымнарның зәңгәр булып күренгәнен Ярмөхәммәт шунда гына күрде, аңлады. Моңарчы ул Алиһәнең битенә генә карап утырган икән. Димәк, сиңа барыбер. Чәчәккә кем үтеп керсә дә барыбер, дип уйлады Ярмөхәммәт. Шулай уйлады да, шундук ник уйлаганына үкенде дә. Чөнки аның иреннәре аның уйларын пышылдап тора икән. Алиһә дәшмәде. Бу пышылдау сорау идеме, әллә Ярмөхәммәт үз уйларын раслап әйттеме бу сүзләрне?
Алиһә аермады шикелле. Шуңа күрә ишетмәмешкә салышты. Ярмөхәммәт Алиһәнең шулай дәшми утыруын үзенчә шәрехләде. Алиһә, әйе Ярмөхәммәт, минем яңа кем узса да барыбер, аның белән дә мин бәхетле булыр идем дип әйтте кебек. Шулчак Алиһә телгә килде. Ләкин чәчәкне күңел күзе белән күрүчеләр бик аз. Юк дип әйтерлек. Күрүче булса да, чәчәк эченә узарлык шигъри куәткә ия адәмнәр күп түгел. Чәчәк эченә узу ихтималияте шул кадәр аз ки, меңләгән чәчәк алиһәләре картаеп ялгыз гына дөнья куя. Язлар килгәч, алар зур өметләр белән тагын терелә. Үз адәмнәрен көтә-көтә саргаеп, корып, янә дөньядан китәләр. Мин сиңа, синең чәчәк дөньясына миннән башка берәү дә кермәсен дип әйтә аламмы, Алиһә апа? Апа димә зинһар, диде Алиһә. Ярмөхәммәт Алиһәнең кырыс була алганын да төшенде. Бер мизгелгә генә җыерылып алган кашлар кире язылды. Алиһәнең бит очында сизелер-сизелмәс кенә чокыр хасил булды. Әйтә аласың, ләкин мин чәчәкне бикләп куя алмыйм. Серне белеп, чәчәк эченә узарга тели икән, ул кешегә дә бу дөнья ишеге ачык. Алиһә бу сүзләрне суынып беткән чәйгә карап әйтте. Эчелеп бетмәгән чәй кәсә төбендә чайпала да чайпала. Шул сыеклыкны чайпалдыру нигә кирәк булды икән Алиһәгә? Әмин, диде Ярмөхәммәт, Алиһә әйткәннәрне башыннан кичергәч. Мин башка чәчәкләргә керә аламмы соң? Алиһә җанланып китте. Ул башын күтәрде, эчелеп бетмәгән чәйле кәсәне келәмгә куйды да матур итеп елмайды. Әлбәттә керә аласың, Ярмөхәммәт. Бу бары тик синең ихтыярыңнан гына тора. Син һичшиксез шулай эшләргә тиешсең. Болныгызда, урманнарыгызда бихисап чәчәкләр. Эчләрендә сине зарыгып көтүче алиһәләр. Нигә шулайсың ул, чәчкәм? Берәүләргә йөзләгән алиһә дә, икенчеләргә берәү дә юк. Аяныч ки, Ярмөхәммәт. Күп адәмнәрнең күзе чәчәкләргә төшми. Күзе төшсә, күңеле төшми. Кешеләрнең күңел күзләре суқыр булганга, алиһәләр, чәчәкләр гаепле түгел, Ярмөхәммәт. Ярмөхәммәт артык сорашмады. Алиһә дә сүзсез калды. Дөнья тулы меңләгән чәчәкләр, чәчәк саен бер алиһә. Алиһә саен серле матур җиһан. Дөнья тулы адәм балалары. Мәшәкатьләрдән аерылып, бер мизгелгә генә, бер мәлгә генә туктап, чәчәккә иелергә башларына да килми бәндәләрнең. Күпме алиһә чәчәкләр эчендә шулай корып һәлак була. Күпме адәм шул матурлыкны ачалмыйча дөнья куя. Ярмөхәммәт алиһәгә төбәп карады. Алиһә дә күптәннән инде Ярмөхәммәтне күзли иде. Ярмөхәммәтнең һәр хәрәкәтен ул күрә, хәрәкәтен генә түгел, сулыш алганын да саный кебек. Ике караш туп-туры килеп бер-беренә бәрелде. Карашлар очрашкан мәлне Ярмөхәммәт үзенең кем икәнен онытты, колаклары ишетмәс булды. Аның өчен әйләнә-тирә бушлык иде. Бер нәрсә күзгә чалынмый, Алиһә үзе дә юкка чыкты. Бары тик зәңгәр керфекләр урап алган күл уртасындагы зәңгәр су утрау гына бар иде. Ул утрау Алиһәнең күз алмасы. Күз алмасы кыйыга әверелде. Әнә шул төпсез кыйы упкын кебек тирәнлек Ярмөхәммәтне әкренләп йота. Зәңгәр су төпсезлек тирәнәйгәннән тирәнәя, киңәйгәннән киңәя. Ярмөхәммәт үзенең кеше булудан туктаганын чамалады. Ул вак бөрчекләргә әверелеп, күз эчендә таралганын тойды. Бәхеттән шашып көләсе килә, рәхәттән үкереп җылыйсы килә. Сүз белән аңлатып бетерә алмый торган бу ләззәтне бөтен дөньяга кычкырасы, аңлатасы килә. Соңра аңлатасы килү теләге дә эреде. Ярмөхәммәт бардан юкка әйләнде. Шушы серле мөхиттә ул озак булгандырмы, юкмы, әйтә алмас иде. Тузанга әверелеп юк булган Ярмөхәммәт җыелып беткәндә тавыш ишетелде. «Улым, ат башын тот!» Ярмөхәммәт чәчәктән аерылып бабасына карады. Карады да сәерсенеп китте. Ул әле дә булса Алиһә кулының дымлы җылысын тоя иде. Ә монда шеллә эссесе, ә монда бабай урак машинасы, машинага җигелгән атлар. «Аллага тапшырып урак башларга вакыт!» диде Айдаш карт. «Син юрга башыннан тотып барырсың. Ул ызан аңлый торган хайван түгел, бичара!» «Айдаш бабай!» дип кычкыра хатыннар.
Башла, башла! Ярмөхәммәт зәңгәр чәчәккә янә карады. Аның каршында гап-гади бер чүп үләне, һиндыба чәчәге, искән җилдә салмак кына атынып утыра иде. Кайда күрде соң ул чәчәк алиһәсен? Кайда? Бәлки төшендә күргәндер? Ихтимал. Әйдә, Ярмөхәммәт улым, Аллага тапшырдык, диде бабасы. Ярмөхәммәт кигәвеннәр киенә биеп торучы атның тезгенен алды. Әйдә, малкайлар, дип кычкырды Айдаш баба. Бәлүк шалтыраган тавыш ишетелде. Ярмай авылында урак башланды. 100 атлам җир киткәч, Ярмөхәммәт артына борылды. Алар артыннан диярлек үк икенче лабагрейка да арыш урып килә. Әйдә, малкайлар, дип кычкыра Айдаш баба. Ярмөхәммәтнең колагы төбендә үк атның авыр мышнап машина тартканы ишетелә. Ярмөхәммәт аяк астына карый. Зәңгәр һиндыбалар ат тояклары астында таптала. Кайберләре янтаеп, кыйгайып кала. Уракка эләккәннәре киселеп, арыш учмалары белән җиргә ята. Уракка эләкмәгәннәре исән калганнарына сөенгәндәй чайкала. Арттан килүче урак машинасы аларны да кисәчәк. Бары тик арыш басуыннан читтә, юл буенда үскән зәңгәр чәчәкләр генә озын булып тырпаеп калачаклар. Айдаш баба. Айдаш карт бер алашага, бер биягә карап торды да тирән итеп көрсенде. Көрсенү түгел иде бу, аңрашу иде. Күтәрәмнән тернәкләнеп җитмәгән малларны кызганамы ул шулай авыр сулап? Үткән гомерен искә төшереп торучы Рикәкә белән юргатка караган саен ул үзе дә сизмәстән әнә шулай пошаманга кала. Мисбахетдин агасының карап торган шушы 2 тае бар иде колхоз оешканда. Аксакал дөньяның кая барганын тиз аңлады. Бар улым, диде ул баш баласы Мәснәвигә. Икесен дә Сәвиткә илтеп бир, юргатны да, Рикәкәне дә. Икесе дә юртаклар нәселеннән. Казан ягыннан Ишмуратовлар заводыннан Мисбахетдин үзе кайтарткан иде. Рикәкә тирә-юньдә бер чаптар иде. Сыртлы чанага утырып та өлгермисең, урыныннан алып оча. Рикәкә арт санын сикертеп чапмый, юрта гына. Аның йөрешенә карап сокланмаган кеше юк иде заманасында. Күкрәк кагып чаба, капканы күкрәге белән яки тәртә башы белән генә бәреп, ишек алдына керә торган иде. Җил инде, җил. Аңлы хайван. Үз кешеләренә генә йөгән кигездерә, ят кеше килә башласа, шомрая, күзләрен акайта, тану тишекләрен киерә дә арты белән борыла, гүя ул якын килмә, тибеп үтерәм дия иде. Рикәкә белән Мисбах абыйның улы Мәснәви Кызыл армиядә хезмәт итеп кайтты. Аклар ягына разведкага гел аны җибәрә торган булганнар. Акның каравылы сизенеп алса да, куып җитә алмыйлар икән Рикәкәне. Менә шуннан соң инде айгырга Рикәкә исеме ябышып калды. Айдаш карт аңа аеруча ягымлы итеп: «Революция ул Рикәкә», ди. Атларын да бирде Мисбахетдин карт, сыерын да тапшырды. Шулай да аны барыбер авылдан сүрделәр. Сабирның кулы уйнады инде монда. Җаен таптылар. Имеш, Мисбахетдинның өе ярлы крестьяннәрнекеннән биегрәк булган. 2 ат тоткан, димәк кулак. Кызык бу дөнья, кызык. Җиргә берегеп үскән тырыш кешенең өе җимерек булырга тиеш иде микән ни соң? Андый кеше атсыз җир сөрергә тиеш иде микән ни соң? Аңлаганнары дәшмәде, аңламаганнары иске чабата ата-ата Мисбахетдинне, хатынын, балаларын авылдан куды. Хуҗасы киткәч, Рикәкә җанына урын таба алмады бичара. Араталарны тибеп сындырды, күкрәге белән араннарны җимереп, яланнарга чыгып, урамнардан, тыкрыклардан хуҗасын эзләде. Анасыннан аерылган колындай кызганыч итеп кешни-кешни тилмерде. Үзе һич кемне якын җибәрми. Шуннан Сабир әйтте: «Айдулла абзый,
Теге җен айгырын тотып бир әле, диде. Айдаш карт тотты айгырны. Тотты да җигеп тә бирде Сабирга. Ләкин Рикәкә авызлыгын тешләп, дулап, тарантасларны җимереп, Сабирны баганага сылап, үз ишек алдына, ятим калган йортка кайтты. Аны тагын тотып карарга булдылар. Айгырга карарга куркыныч иде. Күзләрен кан баскан, ул буйсынырга теләми. Тотарга кысрыкласалар, ярдан сикерер. Үзен үзе ташуга ташлар кебек җенләнгән иде. Юк, тоттырмады. Тотсалар да тәртә арасына кермәде, тәртәгә кертсәләр дә Сабирны аның куштаннарын тартып йөрергә теләмәде. Тешләште, тибеште, аяклары имгәнеп, иреннәре авызлыктан йыртылып бетте. Айдаш карт өйдә юкта айгырны унлап кеше лапаска кысрыклап пешкәннәр. Шуннан соң Рикәкә тынды. Күзләрендә ярсу ут чагылып китсә дә, ул тиз генә ыргып чабу уеннан ваз кичә. Мескен кыяфәттә башын җиргә ия торган булып китте. Аның бу кыяфәтен күреп, Айдулла белән Хисбулла тыела алмыйча җыладылар. Кызык бу дөнья, кызык. Колхозга тапшырылса да, атлардан, сыерлардан хуҗаларының үчен алу гадәткә кергән иде ул чагында. Мисбахетдин белән Мәснәви үчен Рикәкә белән Юргаттан алды Сабир. Урта хәллеләрдән алынган ат колхоз милке түгел, фәлән байның аты. Шуңа күрә аны бизәфчә җигәргә, хәлдән тайганча эшләтергә тырышалар иде. Бу караш Сабирда әле һаман яшәп килә. Ул әле һаман да бу атларга Мисбахныкылар дип карый бугай. Күтәремгә калсалар да фураж бирми, бирдерсә дә чеметемләп кенә әләгә. Айдаш карт аркасында гына бу ике ат җан саклап килә. Агасының атлары булганга түгел, Айдаш карт аларга үзе кендек бабасы булган иде. Шуңа якын итә ул аларны. Икесен дә үзе дөньяга кабул итте. Ярмөхәммәт тә атларны сөя, аларны тәрбия итәргә тырыша. Айдаш карт оныгыннан бик канәгать иде. Гомере гел сагыш моң эчендә узган Айдаш карт бүген шат. Ләкин аның шатлыгы йөзенә чыкмады. Ул ни өчендер кинәт кенә күккә карады. Кулын куеп, кояш тарафына карап торды да әйтте: "Яңгыр явар ахрысы", диде. Ярмөхәммәт аның бу сүзләрен ишетмәде. Ул сарут себеркесе җыя башлады. Кыска ялга туктагач, Айдаш карт оныгына эндәште. "Улым, атлар бик тынгысызлана, кигәвеннәрен куатыр", диде. Ярмөхәммәт сарут себеркесе белән атларга ябышкан канечкечләрне сыдырып төшерергә ниятләп, маллар янына килде. Мунчада чапкан кебек, ул атларны алмаш-тилмәш чәбәкли башлады. Рикәкә аңлатып бетергесез рәхәтлек кичерә иде. Бишара хайван ашавын онытып уеп тора. Ат ипләп кенә кешнәп куйды. "Ой, рәхмәт, Ярмөхәммәт, алтын кулларыңның игелеген күр. Мин мәхлукның җәфаларын аңлаганың өчен Аллаһ сиңа олы бәхет бирсен", дигән сүзе иде ахрысы. Рикәкәдән Ярмөхәммәт Юргатка күчте. Юргат бия шарт-шырт тибенә, холыксызлана. "Сабыр", диде Ярмөхәммәт. "Күрмисеңмени, дошманнарыңны куам." Бераз сулыш алгач тагын ура башладылар. Бик күп урган булырлар иде дә, урак машинасы ватылды. Элек үк чатнаган уракның бер теше сынып чыкты да, эш тукталды. "Ярый әле ватылды", диде Айдаш карт үз алдына. "Атлар аяктан егыла иде. Рәхмәт төшкере вакытында ватылды. Ату ат кызганып урактан туктасаң, теге чучка Сабир элә танагыңны калдырмас." Айдаш карт утыргычыннан төште. "Улым Ярмөхәммәт, кайтып китәргә туры килер. Берочтан анаңа да, Факихәгә дә әйт, әбәтне бүген өйдә генә ашарбыз." "Нигә, бабай?" "Уракны аны Рәван абый момент төзәтеп бирә", диде Ярмөхәммәт. "Урак төзәлсә дә урып булмаячак, улым", диде карт. "Ни өчен?" дип сорады Ярмөхәммәт. "Озакламый яңгыр явар, төштән соң урып булмас." Бабасы әйтсә, шулай була да куя инде ул. Күк йөзендә бер уч болыт юк. Бабай әнә яңгыр булачак ди. Айдаш карт атларны тугарды да, сыңган уракны салдырып, кулны кисмәс өчен уртасын иске чыпта белән урады. "Бар, улым, уракны алачыкка илт", диде. "Аннан тиз генә монда чабыйммы?" дип сорады Ярмөхәммәт. "Әбәт ашарбыз да, бу алны урып бетерербез." "Әбәтне өйдә ашарбыз. Юргатны дыбурга менгез", диде Айдаш карт.
Көн шалт аяз бит, бабай, бер болыт юк, дип аптырады бала. Шулай инде, явачак, дип, бабай малайны атка менгезде дә, урак белән ачкычлар төрелгән янчыкны тоттырды. Малай бер кулы белән тезгенне тотып, икенче кулы белән уракны, янчыкны кочаклап авылга таба китте. Айдаш карт тирә-якка карап алды. Күк йөзе зәңгәр. Кояш өскә менә, өскә менгән саен челлә зеңли. Торган саен зеңгелдәү арта, көчәя. Арыш арасында чикерткәләр колак яргыч итеп чырлый. Бал кортлары, шөпшәләр, текле туралар, быжаннар үтә көчле аваз чыгарып кайнаша. Бөҗәкләр кабалана. Кемдер аларны артларыннан ашыктырып, куркытып тора кебек. Бөтен табигать бер үзлексез зеңли. Җир башындагы күлдә бакалар кинәт бер авыздан бакылдый башлады. Тирә-юнь 1000 төрле тавышлар белән мөлдерәмә тулды. Кинәт башланган бакалар хоры кинәт кенә өзелде, юан тавыш белән фырылдап, марҗа көянтәсе очып китте. Кибеп беткән чыпчык борчагы шартлап ярылды. Орлыклары сабактан читкә сибелде. Орлыктан бушагач, кузак кабыгы ике якка аерылып, сырлы мөгез шикелле бөгәрләнеп калды. Кыздыра, явар, диде дә Айдаш баба, урак машинасының тәртәсен, бәлүкләрен күтәртеп куйды. Берәр ачкыч мазар калмаганмы дигәндәй, ул машина тирәли әйләнеп чыкты да авылга таба юл алды. Рикәкә хуҗасы артыннан ияргән. Бу аңлы хайванны тезгеннән җитәкләп йөртмәсәң дә була. Тезгене сагалдырыкка бәйләнгән. Ат үзе шулай тыңлаучан. Картның уйлары явачак яңгырда түгел. Ул Ярмөхәммәт турында уйлый. Айдаш карт оныгы Ярмөхәммәтнең табигатькә, җиргә мәңге береккәнлеген аңлады бүген. Шуңа күрә ул җегетләрчә җиңел атлый. Айдаш артыннан ат көчкә өлгерә. Айдаш бабаның куанычын беркем дә сизә алмас иде. Өйгә кайткач та ул кычкырып көлмәде, сикереп төшеп биемәде. Җилтерәп кайтып керде дә, кул очыннан чиләк асып, 12 тапкыр суга барды. Инештән генә, бакча башыннан гына булса да, 90 яшьлек картка тыкрык тавыннан менүе бик тә хәтәр икәнен белеп, кайнатасына булышырга дип, хурлыгаян ишек алдына чыкты. Чыкты да, авызын яулык почмагына яшереп, кулын Айдаш карт кулындагы буш чиләккә сузды. Бу аның: "Әткәй, куй бу эшеңне. Өйдә хатын-кыз юкмы?" дип әйтүе иде. Килене тел яшергәнне Айдаш карт бик ошата. Чүтеки ата әйтә. Биятасын зурлый дигән яшерен уй картны гомере буе куандыра килде. Айдаш баба каршысында хурлыгаян кычкырып сөйләшсә дә, яулык капламыйча авыз күтәреп, акырып кычкырса да булдырала. Бу эш аның үз иркендә хәзер. Бүгенге хатыннарга авызыңны каплап йөр, кайнатаң алдында сөйләшмә дип әйтеп кара син. Ник әйткәнеңә үкенерсең? Әнә башкаларның киленнәре бията, бияна дип тормый. Үз аталарына да акыралар, сүгенүләре дә гадәткә кереп бара инде. Хәерлегә генә булсын, хатын-кыз аза. Тотып тукмамасалар, киленнәренең сүгенүләренә генә риза булырлар иде әле күп кайнаталар, кайнаналар. Кайнатасын түгел, үз ата-анасын кыйнаучылар да бар диләр. Шуңа күрә Айдаш баба гомере буе киленен якын күрде. Синең үз эшеңдә җитәрлек килен, диде карт. Үзем ташыйм әле бүген. Үзем ташыйм да үзем ягам. Хәтәр эссесенә үзем керәм, Ярмөхәммәт белән. Шулай. Хурлыгаян сузган кулын кире алмады. Капкага таба ымтынган кайнатасының каршысына төште. Бу аның: "Әткәй, кешеләрдән уңайсыз бит. Уятын кая куярбыз? 90ннан узган бабаларына су ташыталар дип сөйләрләр. Әнә, һич югы Факиһә ташыр, китер чиләкләреңне" дигән сүзе иде. Шул арада өйдән Факиһә йөгереп чыкты. Ул уйык баштан гына иде. Шуңа күрә җиргә төшмичә, булдырга басып, бабасына таба ике кулын сузды. "Бабай, бир чиләкләрне, ату ачуланам. Хәзер чәемне генә эчеп бетерәм дә суга йөгерәм" дисә дә, Айдаш карт риза булмады. "Шулай, үзем ташыйм. Бетте, шулай", дип чиләкләрен кул очыннан тотып, Айдаш капкадан чыкты. Карт кулындагы чиләкләр чыек-чыек чикылдашып суга китте. "Бабаң мунча ягарга йөри, суны үзе ташый. Гомердә булмаганны, хәерлегә генә булсын инде", диде хурлыгаян. "Хәле киткәч туктар әле, аннары үзем ташып бетерермен", диде Факиһә. Ана белән кыз өйгә узды. Ләкин Айдаш бабайның хәле китәргә уйламады.
Ул җегет җиләндәй җитез иде. Аның күз алмалары елтырый, ут чәчеп тора. 12 ел суга барса да, үзе мышнамый да, тигез тирән итеп сулый. Бабаңа әллә ни булган, күңеле бик көр бүген, диде Хурлыгаян. Факиһә җавап бирмәде. Җавап алыр өчен әйтмәде ана бу сүзне. Болай гына үз алдына сөйләнүе иде Хурлыгаянның. Кайда иде ул? Болай гына үз алдына сөйләнүе иде Хурлыгаянның. Айдаш карт шатлыгын биеп шатланмады, кайгысын җылап кайгырмады. Шуңа күрә аны тексе кешегә санады авыл халкы. Бии-бии шатланырлык зур сөенеч тә күргәне булмады Айдаш картның. Ләкин ул үзе өчен кечкенә генә нәрсәләрдән дә куаныч таба белә иде. Үкереп җыларлык кара кайгысы да булмады аның. Кара кайгы килсә дә, сыгылып төшә торган кеше түгел иде Айдаш баба. Хәзер аның иң зур кайгысы улы. Сугышка китеп хәбәрсез югалган җан парчасы улы Хисбулла. Үлем кагазы килсә дә, карт Айдаш моңа әзер. Тере килеш менә бүген кайтып төшсә дә, шатлыгыннан Айдаш карт егылып үлмәс. Ә менә хәбәрсезлек изде картны. Әткәй, Хурлыгаян, балаларым Факиһә белән Ярмөхәммәт. Озын язарга вакыттар. Сугышка керәбез. Догагыздан ташламагыз. Хисбулла. Бетте китте. Шуның белән вәссәлам вә калам. Беренче хаты, соңгы хаты. Кайда ул бала? Үлеп калганмы? Әсир төшкәнме? 4 ел бит инде, бер хәбәре юк. Меңләгән кешедер бит инде анда. Тузан бертеге кебек юкка чыксын инде әдәм тикле әдәм баласы. Айдаш карт сизә. Күптән сизә инде. Хисбулла исән түгел. Сизә аның сизгер күңеле. Сизә, шулай да өмет дигән бер алдавыч хис ымсындырып яшәтә дә яшәтә. Аның бердән бер улы күптән юк инде. Тере булса да, Хисбулла бер хәбәр бирә алмаслык мәхлук түгел. Алданганын белеп, үзен үзе алдап, алданасы килеп җан саклый карт. Улы үлсә, оныклары бар, шөкер. Дөресен генә әйткәндә, киленен башта бик өнәп бетермәде Айдаш баба. Әллә ничек шунда, мәгънәсезрәк тоела иде аңа Хурлыгаян. Шуңа күрә улы Хисбулланың Хурлыгаяннар тирәсендә чуалуын бик өнәмәде. Хисбулла каты торды. Әткәй, Хурлыгаяннан башка миңа патша кызы да кирәк түгел, дигәч, сүз әйтмәде тагы. Хурлыгаян бик ипле, бик тәртипле югыйсә, шулай да Айдаш картка Хурлыгаянның наданрак булуы ошамый иде. Наданлыкны ул үзенчә аңлата. Күңел күзе белән күрә белүчеләрне хуплый карт. Ичке бер мәгънәсе булганнарга тартыла ул, күңел күзе сукырларны, мәгънәсезләрне ул наданнар рәтенә кертә. Әмма Айдаш карт бу турыда улына да, килененә дә авыз ачып сүз әйтмәде. Хурлыгаян исә кайнатасыннан шүрли аның төкселеген күрә. Шулай да ул кайнатасын олы итә. Хисбулланың атасы булганга гына түгел, сәер кеше булганга шүрли иде Хурлыгаян кайнатасыннан. Хисбулланың атасы яман холыклы булса да түзәр иде ул. Атаңның холкы ошамый дип кенә балалар ташлап иреннән аерылып йөри торган дуадак марҗа түгел иде Хурлыгаян. Айдаш карт килене Хурлыгаянны кеше алдында мактамый, әмма кеше хурласа, яклый торган кайната булып чыкты. Кеше алдында килене турында бер генә яман сүз дә сөйләшмәде Айдаш баба. Менә шушы сыйфатлары өчен бик хөрмәт итә Хурлыгаян кайнатасын. Анык кызы Факиһәне дә Айдаш баба өзлеп сөйми иде шикелле. Ул Факиһәгә өмет багламый. Үсеп буйга җиттеме, кыз кеше үз нәселеңнеке булмый инде ул. Кыз кеше чит кеше. Кыз кеше чит нәселгә кан бирәчәк. Картның бөтен өмете Ярмөхәммәттә. Хисбулла үзе кайтмас инде. Нәселдән нәселгә күчеп килгән күрәзәчелек сәләте Хисбулла вафат булгач, төкәнеп калыр да мәңгегә юкка чыгар микәнни? Җир туфракның серен белеп, табигатькә сокланып яшәүче кешесе калмас микәнни Айдаш бабаның? Шуңа күрә сөенечләр килгәләсә дә, Айдаш бабаның елмайганы булмады. Сәер кеше ул Айдулла абзый, ди авыл халкы аның турында. Андыйлар кеше белән аралашмый, кешегә йомыш белән керми, диләр. Чыннан да, Айдашлар нәселе гомер бакый күршеләргә әйбер сорап кермәде. Айдашлар тузлары булмаса да, тузсыз ашадылар, иләкләре булмаса да, Айдаш карт ясап бетергәнне көттеләр, йомыш белән кергән кешеләргә юмарт иде алар. Шулай да бер алган әйберне күршеләр үзләре кертеп бирмәсә, кире сорап та йөрмәделәр. Янә шул кешеләр тагын бер-бер йомыш белән керсә,
сүзсез генә кире борып чыгара иделәр. Ярмөхәммәт артык йомыкый булмады. Бик тере, иптәшләре белән уйнап үсә. Әнә шулай аралашучан булганы өчен Айдаш бабаның бик эче пыша. Күп сөйләүчән, йөремсәк кеше тирән фикерле булмый. Андый кеше җигелеп бер генә эшне тарта алмый. Ары сугыла, бире бәрелә дә төпле, тамырлы бер эш майтара алмыйча үлеп тә китә. Аннары соң кеше турында ни әйбәт, ни яман сүз сөйли алмыйлар. Әллә булган ул кеше, әллә булмаган дөньяда. Ярмөхәммәт тә шулай җилбәзәк булыр дип пошынган иде Айдаш баба. Хурлыгаян кайнатасының төкселегенә, айлар буе сүз катмавына күнегеп беткән иде инде. Үзе дә кайнатасыннан тел яшәргәч, ул сөйләнүләрнең һич тә кирәге юк иде шикелле. Кайнатасының шундый аз сүзле булуы Хурлыгаянга бик тә ошый. «Мунча ягыгыз, малларны ябыгыз, тоз кайткан анда», дип, Айдаш карт бик сирәк чакта гына кычкыргалый. Картның кәефе юклыгын шул кычкырыштан аңлап була. Килененә әйтәсе сүзне Айдаш карт балалары шаертты. Хурлыгаян да кайнатасына бер сүзе йомышы булса, я кызы Факиһә, я улы Ярмөхәммәт аркылы әйттерә. Балалар өйдә булмаса, килененә әйтәсе сүзен карт үз алдына сөйләнеп җиткезә. Һич югында малларга кычкырып, килене колагына төшерә торган иде. Айдаш баба әйткән сүздән соң, ярар бабай, шулай итәрбез дип торыш юк. Үтәргә, бетте китте. Шулай кирәк. Йортка бердән-бер ир хуҗа Айдаш карт. Аның әйткән сүзе генә түгел, тамак кырганы да, күз карашы да закон. Әнә шул законның башлыгы, шул йортның хуҗасы бүген кеше көлдереп, карт башы белән су ташып йөри. Хурлыгаян кайнатасының кәефле икәнен сиземләде. Ләкин акылы белән моның сәбәбенә төшенмәде, төшенергә азапланмады да. Картайган кеше ни кыланмас? Айдаш карт яшендәгеләр инде әллә кайчан гүриясе, әллә кайчан түшәк өстендә. Аның яшендәгеләргә күптән инде балалар акылы ингән. Айдаш баба җир җимертеп, колхоз эшендә 2 смена эшләп кайта. Әнә урактан кайткач, чәй дә эчеп тормастан мунча ягып җибәрде. Әнә тыз да без су ташымыш көне. «Шөкер әле», – диде Хурлыгаян, – «шөкер. Аяк кулдан калып урынга егылса ни кылыр идең? Үзен үзе йөртә, каралты курасын рәтләп тора, шөкер. Ул булмаса, ни кылыр идең дә, ничек яшәр идең? Аллага шөкер». Мунчадагы бөтен кисмәк тәпәннәрне, комган ләгәннәрне су белән тутыргач, Айдаш карт өйгә керде. «Килен, шишмә суы белән самавар куеп җибәр», – диде карт. Кайнатасының гадәттәгедән артыграк сөйләшүен ишетеп, Хурлыгаян аптырап, моның сәбәбенә төшенергә теләгәндәй, астан гына картка бакты. Юк, Хурлыгаян кайнатасында артык үзгәреш күрмәде. Бары тик Айдаш бабаның керфек очлары гына елмая иде. Чәй өлгергәнче Айдаш карт сүз катмады. Хурлыгаян шаулап торган самаварны өстәлгә китереп утыртты. Яулык өчен иреннәре белән капкан килеш кайнатасына ян башы белән торып чәй пешерергә кереште. Башта Кытай гөле төшерелгән китек борынлы ташаяк чәйнекне кайнар су белән 2 кат чайкады. Аннан соң бер чеметем такта чәй салды. Аның өстенә кабак чәй өстәргә дип калай савытка үрелгән иде карт. «Бүген асубинный көн. Кабак чәй белән маташма килен», – дигәч, Хурлыгаянның кулы ярты юлда туктады. Такта чәй өстенә ул 2 чеметем мәтрүшкә салды. Кипкән карлыган яфрагы өстәде. Бал кашык очына гына элеп әз генә тоз салды. Шуннан соң ул чәйнекне самавар борыны астына куйды. Самавардан кап-кайнар су агызды. Чәйне бал кашык белән булгатып, чәйнекне тастымал белән төрде. Беравыктан соң чәйне тагын булгатып алды да, янә кайнар су өстәде. Чәйнекне тагын тастымал белән урады. Факиһә киштәдән тустагыннар алды. Ниһаять чәй әзер. Айдаш карт рәхәтләнеп чәй эчә. Стелдә бер генә дә чәй тәмләр әйбер юк. Сугыш башланып, Хисбулла киткәннән бирле бу йортта шикәрнең булганы юк. Карлыган, җир җиләге, кура җиләге кайнатмалары була торган иде. Җәй коры килеп, җиләк җимеш тә мул булмады. Менә хәзер кайнар чәй өстенә кипкән җир җиләге салып җибәрсәң, бик һәйбәт булыр иде дә. Ярый, булай да тәмле чәй, карлыган исе бөркелә. Карлыганы булмаса да, яфрагы бар, шөкер. Булмаган нәрсәләр турында юкка хыялланып утырудан авызга тәм иңмәс.
Булганына шөкранә кылып, бар күгеннән тәмрәхәт табып, Айдаш карт озаклап чәй эчте. «Бәйрәм булгач бәйрәм булсын», – дип уйлады карт. «Бәйрәм көнне кабак чәй эчәргә тагын. Киленнең тагын бер әчмүхә такта чәе бар әле. Иске мәтрүшкә дә җитәрлек, карлыган яфрагы әнә бакча тулы». Аннан соң ул мунча томаларга китте. Ләкин мунчага аз ягылган сыман тоеп, тагын бер кочак утын өстәде. «Колак пешәрлек булмагач мунча буламыни ул», – дип сөйләнә-сөйләнә, лапас тирәсен әйләнеп чыкты. Себеркегә калгач, кайнар булмый инде ул мунча. Яхшы мунчада себерке тәмле ис чыгарыр өчен генә кирәк ул. Шулай да карт бер кайын себеркесе, бер туйра алып кереп, олы ләгәндәге суга батырып куйды. Иске себеркесе тора торсын, анысы да артмас. Өр-яңа яшь кайын белән туйра алып төшәрбез, Аллаһ боерса. Бер кочак утын янып беткәнче, ул абзарны тазартып чыкты. Утынлыктагы түмәрләрне ватып шәрдәкләп ташлады, ишегалларын себереп матурлап куйды, хәтта урам як капка алдында ялт иттереп җыештырды. Аннан соң мунчаны томалады. «3 сәгатьтән соң мунча әзер булыр», – диде карт, өйгә керә керешли. «Бик шәп яктым». Хурлыгаянга бу сүзләр: «Килен, миңа мунчадан соң кияргә чиста күлмәк ыштан әзерлә», булып ишетелде. Кайнатасы мунча турында сүз кузгаткач та, Хурлыгаян сөлге сабын, күлмәк ыштан хәстәрләгән иде инде. Хуҗа хатын шул нәрсәләрне ишек катындагы бәләкәй сәкегә китереп куйды. «Юк, килен», – диде карт. «Бу ямаулы алачаларыңны ал, миңа ситсы ыштан белән теге күлмәкне куй». Уттай эш өстендә бәйрәмчә киенеп, ни кылырга йөри бу карт, дип уйлады Хурлыгаян. Һәм караусыз гына сәкедәге күлмәк ыштанны алып киштәгә ташлады. Түр сәкегә менеп китте. Мендәр ястыкны ишеп төшерде дә, сандыктан бабайның саклап кына кия торган рәеш киемнәрен алды. Сандыкны ябып, янә ястык мендәрләрне өеп кабартып куйды. Аннан соң сәкедән төште, рәеш киемнәрен алып мунчага китте. Килене чыгып китүгә, карт түр сәкегә таба атлады. Әле яңа гына җилтерәп йөрүче дәртле карт кинәт бөкшәйде, кечерәеп калды. Атлауының да рәте юне юк. Айдаш карт сәкегә таянды, әкрен генә йөзлеккә утырды, артына каерылып, җитәр-җитмәс кулы белән сандык өстендәге ястык почмагыннан тартты. Мендәрләр сәке киезенә тәгәрәде, ястык та сандык белән янәшә генә килеп төште. Айдаш карт ястык өстенә ауды. Сизелер-сизелмәс кенә ыңгырашып тын алды. Факиһә бабасының кинәт үзгәрүен күреп, башта ни әйтергә белмичә аптырады. Бабасы сәкегә аугач, кыюсыз гына килеп: «Бабай, сиңа ни булды? Әллә чирлисеңме?» – дип сорады. Картның керфек очлары калтыранып куйды. «Бабай!» – дип кабатлады кыз. «Бабай, хәлең авырмы әллә?» Айдаш карт күзен ачмыйча гына башын борганда итте. Ихтыярсыз яткан кулын хәлсез генә кыймылдатып: «Аптыратма инде, барыгыз, хәл алырга ирек куегыз», дигәндәй ишарәләде дә, чак ишетелерлек итеп: «Ярмөхәммәт кайтмадымы?» – дип сорады. «Юк әле, бабай, кайтмады», – диде Факиһә. «Мунча алдыннан хәл җыюыдыр», – дип уйлады Хурлыгаян. Аннары: «Ял итсен бабаң, кагылма», дигәндәй, Факиһәгә китәргә ишарәләде. Кыз аяк очларына гына басып, сәкедән төште дә өй алдына чыкты. «Кызым, бакча башыннан гына кычыткан җыеп кер», – диде Хурлыгаян. Факиһә өй алдындагы буш кәрҗиннәрне алып ишек алдына чыгып китте. Хурлыгаян бүлмәчкә кереп, тавыш-тын чыгармаска тырышып, бәрәңге әрчи башлады. Мунчадан соң әткәй бер самавыр чәй эчә дә ятып тора. Бераз ятып торганнан соң ашарга эзләнә башлый, 5-6 бәрәңге белән бер уч арыш ыны тугылап, кычыткан ашы пешерергә кирәк булыр, дип уйлый Хурлыгаян. Нәрсәдер булган инде бүген бабайга. Башта бик җасканып йөрде, җегет диярсең. Хәзер сәкегә сузылып ятты. Гомергә булмаган кыланышы. Бер кайчанда ястыкка ятмаганны бүген баш астына ястык аударган. Ул арада Факиһә кычыткан җыеп керде. «Менә әнкәй җыйдым», – дип, кыз кәрҗинне бүлмәчкә алып кереп куйды. «Картайган инде, кычыткан да». Картайган сүзен әллә ничек итеп әйтте кыз. Картайган инде, кычыткан да. Тагын кем картайган? Бабасының картлыгына киная иде. Бабасының картлыгына киная идеме бу? Әллә уйламыйча гына, ялгыш кына шулай әйттеме кыз? Белгән юк.
Картайса да, кысыр аш тәмләргә ярый әле, диде Хурлыгаян. Шул чак түр өйдән Айдаш картның тавышы ишетелде. Карале, кем бар анда? Ярмөхәммәт кайттымы әллә? Юк әле, бабай, юк, кайтмады, диде Факиһә бүлмәштән. Ярмөхәммәт сыңган уракның бер тешен алмаштырырга дип тимерлеккә киткән иде. Тимерче Рәванны таба алмыйм икән соң. Карт сөякләр сызлап тора, яңгыр килгәнен сизә сөяк санак. Сулыш алуы да авырайганнан авыраясыман тыелды Сулыш алуы да авырайганнан тыелды Айдаш картка. Яуып китсә бераз җиңеләер иде дә бит. Әллә яумыйча гына читләтеп китәргә инде исәбе. Кая йөрисең бу бала? Сыңар магае Айдаш карт сүзен әйтергә. Кайтыр, тәккә тырай тибеп йөри торган бала түгел. Кулыннан эш киләчәк малайның насыйп булса. Эше бетсә, менә кайтып җитәр дип, үзен үзе юатып алды карт. Ул тирән итеп сулыш алды. Салкынча саф һава үпкәгә түгел, йөрәктән узды сыман. Күпме сыягыла, шуңынча мул итеп һава йотты да карт, тынын кысып байтак суламый ятты. Саф һаваны йөрәк янында озаграк тотып, Айдаш карт кан тибешенә колак салды. Кан тамырлары ашыкмыйча гына тибә, аннан соң тыны бетә башлагач, ул салмак кына, сизелер-сизелмәс кенә сулышын чыгара башлады. Сулышы текәнгәч, тагын тын алды. Шулай да озаклады бу, дип уйлады карт. Ашыгарак төшсә ярар иде, вакыт күп калмады. Нинди вакыт күп калмады? Кояш баергамы вакыт аз? Төш җитеп килә. Монча өлгергәме вакыт бетте? Монча өлгерер өчен әле тагын 2-3 сәгать вакыт бар. Торыйк булмаса, диде карт, ләкин кузгалырга ашыкмады. Шулай булырга тиеш иде. Шулай булачак. Торыйк булмаса, диде карт, ләкин кузгалырга ашыкмады. Шулай булырга тиеш иде. Шулай булачак. Бүлмәчтәге онык кыз белән килене аның бу сүзләрен ишетте, ләкин кыз да, ана да моңа игътибар итмәде. Игътибар иткән булсалар да, картның ни уйлаганын, бу сүзләр артында ни нәрсә ятканын аңламаслар иде. Колакларга тияр-тимәс кенә кагылып узган бу сүзләрнең мәгънәсен ана белән кыз соңыннан гына аңлар. Яңгыр. Торыйк булмаса, диде дә Айдаш баба, җиңел генә кузгалып, ястыкны сандык капкачына ыргытты. Сәкедән төште. Сәкедән төшкәндә ул тәрәзәгә карады. Ярмөхәммәт кайтып килмиме янәсе? Яңгыр сибәли башламадымы икән? Урам якта кеше шәүләсе күренмәде. Күзгә чалынган күләгә көтүдән качып кайтучы Габдинур сыеры булып чыкты. Шул чак Айдаш бабаның карашы тәрәз төбендәге ярангөлгә төште. Кызгылт гөл чүлмәген алар Ярмөхәммәт белән икесе ясаганнар иде. Чүлмәкне яндырып, шымартып, кара балчык салдылар, ярангөл утырттылар. Гөл шау чәчәктә. Ярангөлнең алсу чәчәклесе иде бу. Ям-яшел яфраклары тыгыз булып, нык булып җәелеп тора. Кәсәләре күбәләк канатлары кебек тырпайган. Гөл сабагы төбендә кара туфракта сыерчык күкәйләре тезелеп киткән. Нигә моңарчы күрмәде икән Айдаш баба бу сыерчык күкәйләрен? Игътибар сыйгайган димәк. Бу шилме малай әллә сыерчык оясы туздырып алганмы бу күкәйләрне дигән уй килде Айдаш картның башына. Ул төшеп җитмичә янә сәкегә менде, киез өстеннән үрмәләп, тәрәзә янына килде. Сыерчык йомыркаларына текәлеп карады. Шайтан! Таза күкәйләр бугай бит булар. Айдаш баба ипләп кенә бер йомырканы алды. Йомырка очкан кебек җиңел иде.
Йомыркаларны әйләндереп, ул тагын да текәлебрәк карады. «Хе-хе-хе, шайтан малай», – диде карт елмаю аша. «Оста ябыштырган бу боларны. Җеге күзгә күренми, гаҗәеп матур эшләгән». Айдаш карт оныгының бу эшеннән бик канәгать калды. Аңа тагын дәрт иңде. Ул җәһәт кенә сәкедән төште дә, җилтерәп чыгып китте. «Бабай әллә нишләгән бүген?» – диде Факиһә, кече бакча ягына ачыла торган тәрәзәгә карап. «Мунчага кереп китте. Бәйрәм түгел, җомга түгел, гомердә булмаганны мунча дип тызлап йөри», – диде хурлыгаен шелтәсез генә. «Арыш кылчыгы кычыттырадыр аны, әнкәй», – диде Факиһә. «Әллә ниләр кычыттырса да эш бетермичән мунча яктырмый иде ул. Бакчи, безгә дә кушып тормады, үзе чабып йөри», – диде ана. Айдаш баба мунчаның ишеген шар ачып куйды да, таш өстендәге капкачны алып 2 тапкыр эссе салды. Кайнар пар мунча тәрәзәсе яктылыгындагы сыек зәңгәр исне куып ишеккә таба алып китте. Бераздан соң Айдаш карт таш капкачын төшереп, мунча ишеген ябып, ачылмаслык итеп утын агачы белән терәтеп куйды. Ул эшеннән риза иде бугай. «Шулай», – диде дә мунча алдыннан ишек алдына чыкты. Бабай бәләкәй бакчага керде. Кытай алмагачы янында бик озак басып торды. Вак алмаларны бармаклары белән сыпырыштыргалады. Үз гәүдәсеннән 2 тапкыр биегрәк үскән баяр гөлгә карап сөйләнеп алды. Аннан соң ул пәйгамбәр тырнагына иелде. Сукмак туфрагына бер тезен куйды да, чәчәккә карап: «Башка чәчәкләргә караганда син озын гомерле», – диде. Аннары ул түтәлгә кыелган пәйгамбәр тырнакларын берәмләп учына җыйды. «Иртәрәк өлгергәнсез шул, ашыккансыз», – дип Айдаш баба аягүрә басты. Учындагы пәйгамбәр тырнакларын алдына алып керде. Матчадагы кадакта эленеп торучы алача янчыкны үрелеп алды. «Рас өлгергәнсез икән, орлыкка калырсыз», – дип сөйләнә-сөйләнә, ул чәчәк орлыкларын бермәле янчыкка салып, янә матчага алып куйды. Нидер исенә төшкәндәй, Айдаш карт капыл алдыннан тагын ишек алдына чыкты. «Шулай», – диде ул, күк йөзенә карап алгач, – «шулай, яңгыр килә». Сулышын кысып карт тын калды. Бая гына ышылдап, шаулап утырган тупыллар кинәт сагаеп шаулаудан туктады. Бакча башындагы тиреслектә тырнанучы әтәч тавык халкы да каралты курага таба йөгерә кайта башлады. «Озак яумас, болыты зур түгел, шулай да чылатып китәр», – дип уйлады карт. Арт капка астыннан атылып, беренче тавык ишек алдына керде. Аның артыннан ук икенчесе. Айдаш карт капка өстеннән үрелеп, бәрәңге бакчасына карады. Сукмак буйлап тагын бер тавык алпан-тилпән йөгерә. Мунча артындагы тиреслектә 2 тавык тырнана, янәсе алар әтәчләрен ташлап йөгерергә теләми. Әтәчнең исе дә китми, бакчаның теге башында ук калган. Ул бик бирелеп бәрәңге төбендә тибенә. Бәрәңге сабаклары арасыннан вак тавыклар дәррәү кубып сукмакка чыкты да ишек алдына элдерделәр. Әйтерсең лә аларны җим сибеп ашарга чакыралар. Әтәч генерал тибенүдән туктап, килеп җитә язган яңгыр болытына кыегаеп бер карады да, кыңгырт тук күкрәк тавышы белән бик шәпләп бер кычкырды. «Кикрикүк! Яңгыр килә! Янәсе мин вазифамны үтәдем, хәзер миңа да кайтырга ярый шәт», – дигән сымак, әтәч җан фәрманга чабып, ишек алдына кайтып керде. Кайтып керде дә тагын бер кычкырды. Шул чак кинәт яшен яшнәде, чатырдатып күк күкрәде. Сулыш киңәеп киткәндәй булды. Күк күкрәүдән өйнең тәрәзә пыялалары зеңгелдәп куйды. Юк җирдән бар булып, кинәт көчле җил исә башлады. Айдаш карт яшенле яңгырны бәләкәй чактан ук ярата. Чатырдатып яшен сукканны, йөрәк тәтәрәткеч күк күкрәгәнне, коеп яңгыр яуганны карау аның сөекле шөгыле. Яшнә яшен, күкрә күк, кой яңгыр, чистармасмы фаны дөнья. Яшенле яңгыр вакытында якынында кешеләр булса да, Айдаш карт ишетелер-ишетелмәс кенә шулай әйтә торган иде. Күп кеше аның бу пышылдавын иман китерү, дога кылу, белгәннәрен уку дип уйлый иде. Юк, дога кылмый Айдаш баба. Табигатьнең бөек көченә, кеше акылы җитмәстәй куәтле болытка соклана.
Көчле яңгыр килә, хәерлегә булсын балалар, дип тикмәгә генә пышылдамый аның иреннәре. Кара кучкыл болытта ут янгын чыгарырдай, малларны, әдәмнәрне сугып үтерерлек, 1000 яшәр имәннәрне урталай ярырдай көч барын белеп әйтелә торган ялвару сүзләре дә. Болыттан михырбан көтүе дә шулай аның. Җиргә, тереклеккә, ярым ач әдәмнәргә җан бирүче болыт икәнен белеп теләк теләве. Узак яумас, иншалла, диде карт. Кудрәт чәчеп килгән болыт тиз шиңәү. Әтәч тавыкларын ияртеп лапаска кереп китте. Яшен күк йөзен ялмап-ялмап алды да, күктә тоташ гөрелте булып, Ходай арбасы Салават күпре аша чабып йөри башлады. Шыбырдап эре тамчылар яварга тотынды. Күк кавызын ачканнармыни, һавадан су ишелә. Айдаш карт чыланганын сизмичәме, әллә юри чыланасы килепме, аягындагы йон оек башларын мунчала белән бәйләп куйган йыртык кәлүшен салып, ий алды астына тыгып куйды да, түбәтәен култык астына кыстырып, ялан аяк килеш мунчага китте. Яшнә яшен, күкрә күк, кый яңгыр, чистармасмы фаны дөнья. Хәере белән килсен балалар, дип сөйләнә-сөйләнә, Айдаш баба мунча ишеген ачты. Әһәм, дип тамак кырды Айдаш. Мунчага кергәндә дә, лапаска, амбарга якынлашканда да 7 адым кала тамак кырырга кирәк. 5 адым калгач тагын бер. Ишеккә, капкага тотынганда тагын шулай әһәмләргә куша борынгы гадәт. Бер тапкыр Ярмөхәммәт: "Бабай, ни өчен алай итәсең син?" дип сораган иде. Мунчага, лапаска, амбарга кергәндә тавыш бирмичә керергә ярамый, дигән иде Айдаш. Иштә кеше булса, кинәт ишек ачылуга куркып, тотлыга торган булып кала. Яшерен эшләр өстенә килеп кереп, кешене дә, үзеңне дә оятлы итүең бар. Син бит кеше булмаганын белсәң дә тамак кырасың, бабай. Кеше булмаса да тамак кырыш кирәк, улым, диде карт. Иштә өй иясе, мунча иясе, абзар иясе була. Әнә шул ияләрне сискәндермәс өчен шулай эшлиләр. Кинәт кереп, абзар иясен яки мунча иясен сискәндерсәң, сиңа зәхмәт кагыла. Мунчага кеше килә. Курыкмагыз, яшеренеп өлгерегез дигән сүз ул, тамак кыру. Әдәп саклау ул, тамак кыру. Абзар ияләрендә, мунча ияләрендә кеше күрергә тиеш түгел. Кеше күзенә күренгән ия дә, ияне күргән кеше дә гарипләнә. Икесенә дә үлем зәхмәте кагыла дип сөйлиләр борынгылар. Кеше килә. Мунчада яки өйдә шишенгән кеше булса, киенеп өлгерсен дигән сүз ул, балам. Керегә ярамаганлыкны белгертеп, тавыш бирегез дигән мәгънәләр ята, дигән ымлыкларда. Югалган мал эзләп йөргәндә пишән кибәннәре, арыш искертләре янына килеп чыкканда да 7 адым кала тавыш бирергә кирәк. Кешеләрне сискәндергә ярамый, улым. Айдаш баба терәүне алып ишекне ачты. Мунчага эссе төшмәгән иде әле. Тәрәзәдән кергән яктылыкта сыек зәңгәр һава асылынып тора. Исе бетмәгән әле, диде карт. Ташка янә 4 тапкыр эссе салды да, 2 себерке белән исле һаваны ишеккә таба куарга тотынды. Тагын эссе салды, тагын һаваны куды. Үй алдына чыгып, мунча ишенә тәрәзә ягына бакты, зәңгәр су һава күренмәде. Ишекне тыгызлап терәтеп куйды да, карт кыйып яуган яңгырга чыкты. Яңгыр аяк астындагы туфракны үзләндереп өлгергән иде инде. Җиргә баскач, картның аяк бармаклары арасыннан лыжырдап юеш сач чыкты. Яңгыр Айдаш картның такыр башына, арык җилкәсенә коя. Бәрәкәтле яңгыр булсын, тиз яусын, арышны җыеп өлгергә ирек бирсен. Айдаш картның изге теләге шул булды. Яңгырдан качып өйгә кермәде ул. Юри әкрен атлап китте. Кәлүшләрен, оек башларын алырга дип өй алды астына елде, шул мәлне капка келәсенә бастылар. Капка ачылды. Бу Ярмөхәммәт иде. Ул да нәкъ бабасы шикелле түбәтәен култык астына кыстырган, чабатасын салган. Пычракта рәхәтләнеп ялан аяк йөри. "Узак йөрдең, улым", диде карт. "Рәвән абыйга булышып тордым. Сөләйман абыйның бузавын бүре буган. Башы белән аяклары гына калган ди. Сөләйман абый шуларны алырга киткән", дип сөйләнә башлады Ярмөхәммәт. "Алай икән", диде карт.
Бер килгәнгә өелеп килә инде ул бәлә. Ширле карчык өйләрендә. Хатыны Хәбирә дә бу серле. 3 бала, нишләрләр инде бичаракайлар. Мал була дип өметләнеп торганда гына. Бар карап торганнары шул башмак иде. Үзәкләре өзелер инде мискенкәйләрнең. Рәван абый уракның 2 тешендә рәтләрмен диде. Икенче тешедә чатнаган булган аның, бабай. Яңгыр гына комачаулый. Яңгыр тиз узар. Әнә арттан ачылып килә дип, карт борылып карамыйча гына офыкка ымлады. Чыннан да, яңгыр болыты нәкъ авыл өстендә асылынып тора. Ә болыт арты аяз, урман белән елга арасында Салават күпер чыгарга өлгергән. «Хурра, бабай!» диде Ярмөхәммәт, күлмәк итәген сыга-сыга. «Җилләсә, бүген кичкә таба урып карарга була». «Югылым», диде Айдаш карт. «Арыш арасы юыш булыр. Атлар тарталмас». Бабалы оныклалар өй алдына уздылар. Кара өйнең ишеге ачылды, ишектән агач ләгән күтәреп Факиһә чыкты. «Аякларыгызны юып керегез», дип кыз ләгәнне идәнгә куйды. Аннары җәһәт кенә тагын өйгә кереп китте. «Башта син ю», диде карт. Ярмөхәммәт җылымса суга кереп басты. «Бабай, син яңгыр явасын каян белдең, ә?» диде Ярмөхәммәт. «Күктә бер болыт та юк иде бит». «Карлыгачлар ошуыннан», диде аксакал. «Шикерткәләр чырлавыннан, күңел сизенүеннән». Бабасы аңа яңгыр алды галәмәтләрен сөйләде. Ишек тагын ачылды, кулына комган чүпрәк тотып, тагын Факиһә күренде. «Бүкәнгә утыр, Ярмөхәммәт, хәзер аягыңны чайкап төшерәм», диде кыз. Ярмөхәммәт бүкәнгә утырып, 2 аягын ләгән өстенә күтәрде. Факиһә комганнан җылы су куйды. «Ярмөхәммәтенем, син менә бу чүпрәккә бас. Бабай, син аякларыңны ләгәнгә тык», диде Факиһә. «Эй, кызым, озакламый мунчага барасы бит», дип караган иде карт. «Мунча үзенә, аяк юып игә керү үзенә», дип Факиһә бүкәнгә утыртты да картның аякларын юа башлады. «Бабай, тәпиләреңне чүпрәккә куй», диде Факиһә. Үзе коры чүпрәк белән бабасының аякларын сөртә башлады. Аннан соң ул өй алды ишеген ачып, юынтык суны ишек алдына сипте. Айдаш карт белән Ярмөхәммәт игә узды. Ишекне ачуга тәмлеләрдән тәмле аш исе бөркелде. «Ашка кычыткан, бәрәңге суган, бер уч арыш ыны салып пешергәнсең, әнкәй», диде Ярмөхәммәт. Хурлыгаян казаннан аш бушатып яткан җиреннән ишек катына күз салды. «2 сабый», диде ул үз алдына. «Янәмәсе икәүләшеп яланаяк йөриләр». «Кайгырма, килен», диде Айдаш карт. Әйтерсең лә ул Хурлыгаянның ни уйлаганын ишетте. «Кайгырма, җәйге яңгыр шифалы була ул». Карт белән оныгы ак өйгә узып китте. Хурлыгаян агач табак белән ашны өстәлгә китереп куйды. «Табын янына утырышыгыз», диде Хурлыгаян тыштан килеп керүче кызына. «Бабаң белән Ярмөхәммәткә әйт, чыксыннар». Кулындагы комган ләгәнне мич авызына куеп, Факиһә алгы өйгә узды. «Бабай, Ярмөхәммәт, ашарга чыгыгыз», диде ул, ак өйгә керә-керешли. «Бабай, мә, аягыңа ыек башыңны ки», дип, кыз бабасының ямаулы ыек башларын сәки йөзлегенә куеп кире чыкты. Ярмөхәммәт чакырган җиргә бар, куган җирдән кит дигән шикелле, теге өйгә чыгарга дип урыныннан торган иде, аны бабасы туктатты. «Монда утыр», дип ул Ярмөхәммәтне үз янына сәке түренә чакырып кул изәде. Ярмөхәммәт тау кәҗәседәй идәннән сәкегә сикерде. Ул бабасы сыман аякларын чалыштырып, Айдаш карт әйтмешли, түрәдәй түрә корып, байлардай мыек бырып, түргә менеп утырды. «Арыгыз әле, килен, Факиһә кызым», дип кычкырды Айдаш карт урта ишеккә карап. «Шулпагызны монда гына китерегез булмаса». «Бәйрәм көннәрне генә түр башына утырып ашый иде бу әткәй», дип Хурлыгаян янә тагын бер гаҗәпләнде. «Бар, кызым», диде ул Факиһәгә. «Алларына кертеп куй». Факиһә кечерәк табакларга бүлеп, үзләренә өлеш калдырып, зурак табакны 2 агач кашык алып, ак өйгә узды. Хурлыгаян агач кесәгә салынган әче катыкны ала керде. Факиһә сәке киезе өстенә алача ашъяулык җәйгәндә, «Ашка ниләр салынганын белеп бетермәдең», диде. «Ашка әнкәй 2 күкәй сытты, ашта тагын яшел суган кыягы да бар».
Алары соңыннан салынган. Мин иснәгәндә алары юк иде, диде Ярмөхәммәт. Танауларыгызны бака яласын, диде Айдаш баба. Борын яргыч иң шәп исле тагын бер үлән салган әле анагыз. Иң беренче шуны атарга кирәк иде. Әнис, дип кычкырды Ярмөхәммәт. Әнис исе бар. Хурлыгаян елмайды. Бу елмаю дөрес улым, ашта әнис бар дигән сүз иде. Уф, әнис барлыгы истән дә чыккан, диде Факиһә. Табак савытларны ашъяулык өстенә куеп, хатын-кызлар агыйдан чыкты. Айдаш карт кәсәдән әче катык алып, ашка салды. Катык каткач, кычыткан шулпасының тәме унлата арта диләр. Бисмилла, дип әйтте дә карт, дыганың калган өлешен авыз эченнән генә мыгырдап, ашны бик һәйбәтләп кенә болгатып җибәрде. Аннан соң, «Җа, улым, җитешик ризыктан», дип шулпа алып капты. Шуннан соң гына Ярмөхәммәт ашка үрелде. Шулпа сыек, әмма иллә дә тәмле иде. Алар сөйләшмичә генә ашый. Ашаганда сөйләшмәскә куша бабай. Ашаганда эш турында, башка мәшәкатьләр турында да, кайгы-хәсрәт, шатлык-куаныч турында да уйларга ярамый икән. Ашаганда бары тик ризык турында гына уйларга. Алдыңа гына карап, ризыкка рәхмәт укып, йоткан азыкның уңәч буйлый аш казанына барып ирешкәнен күңелдән күреп, сизеп ашарга куша Айдаш баба. Йоткан азык аш казанына төшеп урнашмыйча, авызга яңа ризык кабарга ярамый, ди ул. Ашаганда чәй эчкәндә пешеләнмәскә, ашыкмаска кирәк. Ашап бетергәч, кашыкның эчен дә, тышын да ялап куярга кирәк. Тамак төбендә, кашыкта бәхет ырлыгы ябышып калучан була. Әнә шул бәхетеңне ычкындырмас өчен ашны әрәм итмәскә, бөртеген дә, валчыгын да җибәрмәскә, ди торган иде Айдаш баба. Ярмөхәммәт бәләкәйрәк чакта бабасыннан сораган иде. Ни өчен син, бабай, ашар алдыннан кашыкка тотынмыйча ашка карап торасың? Аннан соң күзеңне йомасың. Син дога укыйсыңмы, бабай? Ашап бетергәч тә буш табакка карап утырасың. Тамагың туймаганмы, бабай? Юк, улым, дигән иде бабасы. Мин ризыкка рәхмәт укыйм. Безне туйдырганы өчен тәгамгә рәхмәт әйтәм. Шул ризыкны безгә биргән җиргә рәхмәт укыйм. Ашап бетергәч, бар булганына Аллага шөкранә кылып, тагын тәгам булсын. Балаларымны, аныкларымны ач итмә дип, изге теләкләр телим, дигән иде бабасы. Тамак ялау бәхете Ярмөхәммәткә эләкте. Ялап куй, улым, диде бабасы. Кашыгын ялап чистартканнан соң, Ярмөхәммәт табакны күтәреп яларга тотынды. Чыннан да, табак төбендәге берән-сәрән калган умач валчыклары, изелгән кычыткан, катык таплары, бер-ике бөртек бүрткән арыш шул кадәр тәмле иде. Табак ялауны бәхет дими, ни диярсең? Тора-бара тормышлар көрәйгәч, Ярмөхәммәт аңлар, табак ялау әдәпсезлеккә керә икән. Ләкин шунысын гына аңламас. Ни өчен? Ни өчен ризыкка хөрмәт әдәпсезлек саналасың? Бай тормышта яшәгәндә дә табак ялау теләге Ярмөхәммәттән калмас. Шул көннән соң Ярмөхәммәт бабасына ияреп, гел генә ризыкка рәхмәт укый башлады. Яңгыр койды да узып китте. Ялтырап кояш чыкты, түбәдән пыштыр-пыштыр су ага. Ишек алдында, урамда гөрләвекләр акканы ишетелә, еракта күк гөрелтесе ишетелгәләп куя. Табигатькә тынлык иңә. Шул тынлыкта урам яктан бала чаганың кычкыру, көлү тавышлары яңгырый. Ярмөхәммәт табактан аерылып тәрәзәгә карады. Малайлар балак сызганып урамга чыккан. Ерганыкта буа буып азаплана Галимхан. Рәүф тә шунда. Вакыйф гөрләвеккә су тегермәне көйләп маташа. Кайдадыр кырылыш, суеш бара, дип уйлады Айдаш карт. Монда ач балалар үзләренә кызык табып уйный. Галимханның атасы үлгәнгә 2 ел инде. Сугышка киткәндә бу бала тәпи йөри генә башлаган иде әле. Вакыйфның атасы да фронтта, анысы нишләп бетәр тагын? Рәүфнең атасы күптән вафат. Ярмөхәммәтнең әтисе дә үлгәндер инде. Һай дөнья. Ә балалар ачлык дими, ялаңачлык дими, әнә ерганыкта шаулаша. Бабай, диде Ярмөхәммәт. Бабай дим, мин дә гөрләвекле уйнарга чыгыйм әле. Юк, улым, бүген син гөрләвекле уйнамыйсың, диде карт. Эш югында бер кайчанда уйнаудан тыймаган бабасының кинәт кенә юк дип әйтүе
Сабыйны аптырашта калдырды. Ләкин Ярмөхәммәт дәшмәде. «Чыгым инде, бабай», дип ялынмады. «Әйдә әле, улым, Ярмөхәммәт», дип Айдаш карт өскә калыкты. «Килен, Факиһә кызым, ашыгыз бик тәмле булган. Бик рәхмәт, кулларыгызның игелеген күрегез». «Шифага, сихәткә булсын, бабай», диде Факиһә. Айдаш карт иске кәвешенелеп ишек алдына чыкты. Ярмөхәммәт балакларын сызганып, ялан тәпи бабасына иярде. Айдаш карт капка келәсенә басты. Келә үзенә генә хас тавыш чыгарып шалтырады. Зәңгеллә. Булай итеп бары тик Ярмөхәммәтләр капкасының келәсе генә шалтырый. Галимханнарның җил капка. Аларның капкасында тимер келә юк. Ул капканың ачылып ябылганын әллә каян белеп була. Ачылганда нечкә итеп шыгырдый, ябылганда юан тавыш белән үкерә. Капка «Галим» дип ачыла, «Хан» дип ябыла. Рәүфләр капкасының келәсе «Рәүф», «Гафур» дип әйтәдер сыман. Ярмөхәммәтнең ни уйлаганын сизенгәндәй, Айдаш карт сүз башлады. «Беләсеңме, улым, капка келәсе ни өчен шалтырарга тиеш?» «Тимер булгангадыр», диде Ярмөхәммәт. «Капка келәсе ул кыңгырау. Кеше кергәнне, кеше чыкканны хуҗаларга белгертеп торыр өчен келәләр шулай матур тавышлы итеп ясала. Борын заман тимерчеләре икесе бер төрле тавыш чыгара торган капка келәсе ясамаган. Һәр капканың келәсе аерым тавышлы булырга тиеш. Кем капкасы ачылганын бөтен күрше-күлән ишетеп тора. Үзенә күрә звонок». Капканы чыккач, Айдаш карт түбән очка борылды. «Эй, Ярмый, әйдә буалы уйныйбыз», дип кычкырды Галимхан. «Вакыттар», диде Ярмөхәммәт. «Кая барасың?» дип кычкырды Галимхан. Ярмөхәммәт җавап бирмәде. Галимхан үпкәләгәндер инде. Үпкәләсә үпкәле инде. Кая бара дип әйтсен соң Ярмөхәммәт? Кая барганын ул үзе дә белми әле. «Тау башына менәбез, улым», диде Айдаш карт. «Авылны тау башыннан карыйсым бик килә». «Мунча кала бит?» «Мунча өлгерергә иртә әле. Яхшы мунча томалагач, 3-4 сәгатьтән соң гына өлгерә ул». Аждаһа тау. Алар бер-бер атлы саз йырып сөйләшмичә генә авылны чыкты. Басма аша елганы уздылар. Карт белән сабый алдында биек текә тау басып тора. Айдаш карт җегетләрчә атлап тауга менеп китте. Ярмөхәммәт тә бабасыннан калышмаска тырыша. Ярый әле тау сукмагы җилләп өлгергән. Туктап, ял итә-итә бабай белән оныгы ниһаять тау түбәсенә менеп җитте. Шәмәй качкын ташына утырып, Айдаш карт хәл җыйды. «Бу Шәмәй бабаң ташы булыр, улым», диде бабасы бераз сулыш алгач. «Тимер кул дип атыйлар иде аны. Шаһимәрдән Тимеркуловны тирә-юньдә белмәгән кеше юк иде. Бик куәтле адәм иде мәрхүм. Шаһимәрдән агам минем әти белән бер туган. Икесе дә Акбарыш балалары. Акбарыш Наполеон сугышында 3 тимер тәре алган кеше. Тәреләрен такмый торган ие мәрхүмкәй. Кешегә күрсәтмичә, әбигә, әтиләргә күрсәтмичә, сандык төбендә 7 кат алачага төреп асрый торган ие. Наполеон сугышыннан бер аяксыз, бер кулсыз кайткан кеше. Сугышка китәр алдыннан бәк куәтле, таза егет булган имеш. Үгезнең 2 мөгезе арасына йодрыгы белән сугып үтерә ала торган булган дип сөйлиләр. Бабай карт иде инде. Бер заманны безнең авылда фетнә чыкты. Уч авылдан килеп, өй борынча кереп, налук салып йөрделәр. Имеш, уч авылда чиркәү салалар икән, шул чиркәү акчасын күрше-тирә татар авылларыннан җыялар икән, чиркәүгә алып кереп, барча мөселманнарны да чукындыралар икән дип, бөтен авыл шау килде. Исправникны, соцкиларны, старостаны авылдан куып җибәрделәр.
Шуннан соң гаскәр китерделәр безнең авылга. Гаскәр килә икән дигәч, Акбарыш баба солдаттан кайткан киемнәрен киеп, гомер такмаган эч тәресен түшенә кадап мәйданга китте. Имеш, сугыш каһарманы патша өчен кан куйган карт солдатны тыңларлар, аңа кагылмаслар. Иң алдан Акбарыш баба аксый-туксый бара, старшина кычкыра: «Туктагыз, туктамасагыз атабыз», ди. Пристав кычкыра: «Уберите старика-солдата», ди. Старшина белән ике солдат килеп, Акбарыш бабайга тотынмакчы булганнар иде, Шаһимәрдән абый йодрыгы белән беренче килгәненең маңгаена сукты. Теге солдат шундук егылып үлде. Китте атыш, китте кычкырыш, без базларга кирип качтык. Шуннан атлы казаклар китерттеләр авылга. 5 кеше үлгән иде. 2 солдат белән бер старшинаны үтергәннәр иде. Бу яктан бер үсмер белән Гыйлаш Халиулласы үлде. Бөтен авылны суктырдылар. Акбарыш бабайга 100 чыбык. Патша өчен бер аягын, бер кулын калдырган ватан сугышы каһарманы, эчтәре таккан гарип картны да кызганмадылар, кансызлар. Иман юк икән үзләрендә, бәдбәхетләр. Әнә теге тегермән яныннан яшь тал чыбыгы ташыттылар. Чыбыкны тозлы суга батырып пешекләделәр. Шулай иткәч, тал чыбыгы сынмый, катырак төшә. Акбарыш баба шуннан озак тормады. 2 көннән соң үлде. Тимеркул Шаһимәрдан абзый урманга качты, аны тота алмадылар. 50 җегетне катыр сөрделәр авылдан. Унлабын өтермәнгә җибәрделәр, калганнарының барысына да 300 чыбык. Суктырудан 10 кеше үлде. Атлы казаклар җәй буе безнең авылда торды. Тавык калмады, сыер тана калмады, барысында суе башадылар бирәннәр. Ул хатын-кызларны мәсхәрәләп бетерделәр. Бер килен асылны бүлде, 2 кыз суга ташланды, 2 кыз акылдан язды. Кайнап торган, күкрәп торган авылдан кот качты. Казаклар киткәч тә кешеләр өйдән чыгарга куркып ятты әле. 6 урам иде безнең авылда. Әнә теге арыш басуында бер урам иде. Шул елны ук таралып бетте. Аркылы урам 21-нче елгы ачлыктан янып юкка чыкты. Шул бәләләр булмаса, шәһәр булыр иде безнең авыл, шәһәр булыр иде. Шаһимәрдән абзый кич сайын урманнан чыгып, шушы ташка утырып җыру башлар иде. Кичен тып-тын була. Көтү кайткач, мал-туарны япкач, капка төбенә чыгып утырыр идек. Шул чакны тау башыннан Шәмәй качкынның матур, моңлы тавышы ишетелер иде. Һай, матур җырлар иде. Без балалар, хатын-кызлар рәхәтләнеп җылы идек. 3 ел тота алмадылар Шәмәй качкынны. 4нче елда сирәк күренә башлады ул тау башында. Аның яшеренеп яткан урынына мин ашарга илтә идем. Шир бастаны урманда. Соңгы баруымда ул инде суынып беткән иде. Шулай да ширкәүне салмадылар. Күрше-тирә авылларында кайнаш булмагае дип шүрләгәннәрдер инде. Менә улым, Шаһимәрдан Тимеркул бабаңның ташы шушы булыр. Бабай тынып калды. Бераз моңаеп алды, Ярмөхәммәт тау астына карады. Аста Зәйшә инеше ялтырап ята. Авыл уртасына буа җәелгән. Ям-яшел бакчалар, зират таллары мәктәп картасындагы кебек җәелеп ята. Арыш басулары сап-сары, ям-яшел болыннар, кап-кара сөрелгән җирләр, зәңгәрсу такыр басу, барысы да ап-ачык. Әнә, ындыр табагыннан уң якта басу кырында урак машинасы моңаеп, Айдаш карт белән Ярмөхәммәтне көтә. Машина артында бәйләнмәгән арыш учмалары тезелешеп ята. Булар бар да Ярмәй авылының табигате. Улым, диде Айдаш карт, син бүген чәчәк матурлыгын күрдең. Ләкин чәчәк ул үсемлекнең дәвамы гына, табырның ышыгына. Дөньяны кешеләрне аңлыйсың килсә, син тамырга төшәргә тиешсең. Әнә безнең авыл. Борынгыдан безнең нәсел шушы урман, шушы болын, шушы тау янында гомер кичергән. Әллә нинди җәзалар да, ачлыклар да, сугышлар да, көчләп чукындырышлар да бу авылның тамырын кырыта алмаган. Бу тау сиңа кала, Ярмөхәммәт. Бу таш сиңа кала, улым. Тормыш мәшәкатьләре белән чәчәкне, тауны онытма.
Иң авыр вакытта да мен син тау башына. Иң куанычлы чагыңда да мен син монда. Тау башына мен дә моңай. Борынгы бабаң Тимеркул Шәмәй качкынның җырын җырла. Мендем таугалай, бастым ташкай, ташның киртләчләренәй, бер сызгырам, бер кычкырам, калдым иптәшләремнән. Аннан соң менә шулай аска кара. Ләкин шуны онытма, улым. Сиңа бары тик зур нәрсәләр генә күренер. Биектән караганда вак җәнлекләр, бөҗәкләр күренми, син аларны күрмәсәң дә, алар бар бит. Алар яши, яшәргә тели, яшәргә тиеш. Бабасы әйтмәсә дә Ярмөхәммәт тау башына менеп аска карап торырга ярата. Бер вакыт көтү алып кайтканда, шулай тау башыннан тирә-якка карап, дөньясын онытып ул көтүне уҗымга керткән иде. Ярый әле председатель Сабир күрмәде. Күргән булса, валлаһи, өтермәнгә яптыра иде. Тау түбәсендә басып торуны ул бик еш төшендә күргәли. Тау түбәсеннән ычкынып китә дә упкынга оча. Ярмөхәммәт куркып кычкыра. Астагы ташларга бәрелдем дигәндә генә уянып китә. Кайчакларда Ярмөхәммәт тау башыннан аска таба үзе сикерә. Сикерә дә бөркет кебек талгын гына очып йөри. Астан аңа галимханнар, рәүфләр кычкыра: «Ярмый, төш, клюкле уйныйбыз! Ярмый, төш, кәшәкәле уйныйбыз!» диләр. Ярмөхәммәтнең төшәсе килми. Биектә рәхәт, канат та какмыйча очасың да очасың. Берсендә ул шушы тауга астан үрмәли башлады. Тау башына менеп җиттем дигәндә генә кым ишелеп, Ярмөхәммәт мәтәлеп аска тәгәрәде. Тагын өскә менә, тагын шуышып төшә. Шулай җан газаплары белән тирләп пешеп елап уянган иде ул. «Нигә безнең авыл Ярмай исемле?» дип сораган иде вакыйф укытучы Фагыйль ападан. Фагыйль апа: «Ярмай дип ни өчен аталганын беләсегез килсә?» диде. «Тау башына менеп карагыз». Икенче көнне апалары бөтен мәктәпне җыеп тау башына экскурсиягә алып менеп китте. «Күрәсезме?» диде Фагыйль апа. «Авыл урак кебек. Урак түгел, яңа туган айга, картларча әйтсәк, хилалга охшаган. Ярмай сүрәтендә булганга, Ярмай дип аталуы бер дә гаҗәп түгел». Ярмөхәммәт шуннан соң яңа туган ай күргәч, гел шул турыда уйлый башлады. Узган кыш төнлә урманнан утын алып кайтканда, бабасы тау төшәр алдыннан чана астына күсәк тыгып куйды да, түбәнең нәкъ шушы урынына басып, озак кына карап торды. Тау башында җил ыжгыра иде. Җил ыжгырса да, Ярмөхәммәт: «Әйдә, бабай, кайтыйк инде» димәде. Чөнки ул шаккаткан иде. Шаккатуыннан телсез калган иде. Көмеш кебек ап-пак карга яңа туган ай яктысы төшкән. Киресенчә әйтсәң дә була. Көмеш кебек яңа туган ай яктысы төшкәнгә, кар шулай көмеш төсенә кергән. Күктә кыйгач ай, тау астында кара кучкыл Ярмай, туган авыл йокымсырый. Бишмәт асларына кырмыскалар керә башлагач, Айдаш карт: «Туңдыра Алланың рәхмәте» дип чана янына килде. Чана астындагы күсәкне алып, баш бауны Ярмөхәммәткә тоттырды. «Улым, син чана салуламасыңа боргалап барырсың. Мин күсәк белән тыеп төшәрмен», диде карт. Кызыл тауның иң сөзәк җиреннән төшәсе булса да, йөкле чананы күсәк белән тыймасаң, баш бетте. Чана сине сытып китә. Я салу якка бәрелеп, йөгең ава да чана тәкмәрләп көрт эченә кереп шума. Менә шуннан соң сөйрәп чыгар инде син аны. Хәзер җәй, җылы җил исә. Яңа гына җылы яңгыр явып узды. Җиле дә яңгыр болыты артыннан бара, көн яктан исә. Җылы, рәхәт җил. Шул рәхәтлекне тотарга, озаграк тотарга теләгәндәй, Айдаш карт ияген җилгә куйды. Ике төз өстендәге кулларын уч ягына әйләндерде. Үзе дә сизмәстән, Ярмөхәммәт тә нәкъ шулай эшләде. Шунда гына ул бабасының нинди рәхәт кичергәнен аңлады. Яңгыр болытын куып йөртүче көньяк җиле Ярмөхәммәтнең битен ялый. Керфек очларына орынып ала. Керфекләр җил кагылган саен зеңләп тавыш бирә. Әйтерсең лә, качкан Тимеркул Шәмәй бабайның сагышы чыңлый. Узган елны Ярмөхәммәт сабан туйда Хәмәт абыйның гармон уйнаганын озак тыңлап торган иде. Көрәшче Хәмәт абыйның бармаклары бәләкәй генә гармонның тар телләренә тияр-тимәс тора кебек. Әгәр дә Хәмәт абый бер бармагы белән басса, гармонның 3 теле бер юлы батар сыман.
Ярмөхәммәт күпме генә карап торса да, Хәмәт абыйның бармаклары ялгышмады. Гармун өздереп уйнады да уйнады. Ярмөхәммәтнең керфекләренә кагылып, кояш җиле шул көйне чыгара иде. Кояш җиле аның ике уч төбенә килеп берлә дә юкка чыга. Бераздан тагын сабыйның уч төбен кытыклый. Чын дөрес исеме аның Ярмай Урак балам, диде дә Айдаш карт күзне ачты. Бабасы карашына ияреп, Ярмөхәммәт авылны югары очыннан түбән очына чаклы күздән кичерде. Караш Кызылтау артындагы урманга күчте. Ерак урманнарны, болыннарны, басу кырларны әйләнеп, караш янә Ярмай авылы өстендә тукталды. Тау башына менеп, тирә-якны 1000 тапкыр күзәтсәң дә, караш пыжрасы, фикер тугымы барыбер Ярмай авылында килеп йомыла. Туган авыл шушында булмаса, табигать шул кадәр матур күренмәс иде. Ярмай авылы таусыз, сусыз, урмансыз такыр басу уртасында япа-ялгыз утырса да, шулай җанга якын булыр иде микән? Ни өчен Ярмай Урак соң ул, бабай? Дип сорамакчы булды ул. Ярмай Урак, дип кабатлады бабай. Борын заманда Ярмулла ыруы Идел буенда яшәгән. Кайбер риваятләрдә аның исеме Ярмөхәммәт дип тә сөйләнә. Атаң сиңа әнә шул борынгы бабабызның исемен куйдырды. Ярмулла баба чукындыручы аждахадан качып, Чулман якларына күчеп китә. Каңгырып йөри торгач, ул Зәйшә елгасына шушы урынга килеп чыга. Тавы бар, болыннар, тугайлар мул, Балыклы елгасына 15 чишмә генә коя. Алары бер хәл. Иң яхшысы юл өсте түгел. Монда зур елга керми. Елга буйлап кеше талаучылар, чукындыручы кабахәтләр йөри. Ярмулла ыруы шушы урынга йорт кырып җибәрә. Ярмай авылы барлыкка килә. Иске зиратның ташларына 1601, 1608 дип уелган. Ул ташлар һаман исән әле. Изгеләр зиратында янтаешып торалар. Шул саннардан беренче үлүчеләр язуыннан авылның кайчан салынганын чамалап була. Йорт салырга агач, өстеңә аварга торган урманнан, амбар кыйма торгызырга таш таудан үзе тәгәрәп төшә, астан җыягына бар. Мал-туар асрарга болыннар, җәйләүләр бар, иген үстерергә басу кырлар киң. Үрчи Ярмай тыкымы. Эш җиргә су тегермәне кырып җибәрә бабайлар, тау башына тагын тегермән салалар, җил тегермәннәре. Әнә берсенең җимерекләре һаман чиреп ята. Каршы тау башындагы иске җил тегермәне янында Ярмөхәммәтләр гел качышлы уйный торганнар иде. Җир җәннәте шушы урында була инде. Гөрли тормыш, ишәя нәсел, шулай рәхәт кичеп ятмыш көннәрдә Ярмай халкына бәла килә. Аждаһа атлы явыз зат белеп ала, Ярмай нәселе бетмәгән икән әле. Ярмай тыкымы яңадан үрчегән, элеккегә караганда да тазарак тормыш кырган. Су юлыннан көткән дошман такыр юлдан, һавадан килеп һөҗүм итә Ярмай авылына. Ярмай халкы миңа салым түләргә тиеш, һәр йорт капкасыннан бер сыер, бер ат, 10 сарык, 100 пот икмәк, бер чибәр кыз, бер батыр углан чыгарырга тиеш. Шушыңа риза булмасагыз, изегез булмасын бу урыннарда, дип аждаһа бик каты куя мәсьәләне. Юк, аждаһа, ди Ярмай бабай. Без Иделебезне ташлап китәргә мәҗбүр булдык. Чулман илендә нигез кырдык. Чулман якасыннан да безне кудылар. Бу җирдән без бер кая да китмәячәкбез. Берәр ат, берәр чибәр кыз түгел, без сиңа аксак кәҗә дә бирмәячәкбез. Алайса орыш, дип акыра аждаһа. Орыш, ди Ярмулла баба. Коточкыч орыш башлана. Ярмулла батыр аждаһаны җиңә. Ул урагы белән аждаһаның корсагын ярып төшерә. Үлем җәрәхәте алган явыз зат аждаһа егылган җирендә җан бирә. Ярмай бабай да бу орышта үлем ярасы ала. Борынгы бабабыз урагын ташлап соңгы сулышын ала да тынып кала. Җан бирердән алда ул васыять әйтеп калдыра. Тыкымнарым, минем урак кая төшсә, шул урынга урам салыгыз, ди. Менә шул заманнардан бирле бу авылны Ярмай Урак дип беләләр. Әнә, ди Айдаш карт. Аның кулы ерак болынга таба сузылды. Әнә Кырган тау. Ярмулла батырның кабере булыр. Кырган тау Ярмулла бабай кабере, диде Ярмөхәммәт.
Ялгыз имән үскәнгә аны корыган тау дип йөртәләр, диде Фагыйлә апа. Фагыйлә апаң ялгыша ул. Монда укытучы булып килде дә кияүгә чыгып калды. Элегрәк белүчеләр бар иде авыл турындагы хикмәтле хикәяләрне. Менә хәзер син беләсең инде, улым. Корыган тау башындагы имән 1000 яшьлек диләр, дөресме ул, бабай? Диде Ярмөхәммәт. Корыган тау түгел аның исеме. Корган тау, ягъни корып куелган. Кеше кулы белән ясалган тау дигән сүз. Элек патшаларны, изге кешеләрне, каһарманнарны җирләп, аның өстенә тау корып куя торган булганнар, улым. Шуңа күрә Корган тау дип калган ул. Имән 1000 еллык түгел, 344 яшьлек имән ул. Ярмай бабайны җирләгән көнне Корган тау өстенә ыру башлыклары утырткан имән. Имәнне кисеп боҗраларын санасаң, Ярмай бабайның үлгән елын төгәл белеп булыр иде, дип уйлады Ярмөхәммәт. Айдаш оныгының ни уйлаганын сизде ахрысы. Ярамый, диде. Имәнгә кагылырга ярамый. Ул изге имән. Ярмай батыр токымының терәге. Аңа карап сокланырга кирәк. Узган җәй бөтен халык Ирак болынга пешәнгә төшкәч, Айдаш карт белән Хәсәнша икесе атлама таяк мәргәл белән пай булып йөрде. Айдаш баба җир үлчәгеч таякны мәргәл ди. Мәргәлнең 10 атламы саен чик агып чыктылар. Хәсәнша бригадир шундый оста үлчи җирне. Ярмөхәммәт дөньясын онытып аның эшен карап йөрде. Хәсәнша абый һич туктамыйча атлый, ә мәргәл үзе йөргәндәй хуҗасына ияреп бара. Карале кара, Хәсәнша абзыйның сажины үзе атлап йөри, дип чыркылдаша кызлар. Берәү, икәү, өчәү, 10, дип саный Хәсәнша. Кагып куй чөеңне, Айдулла абзый. Чөйләр кагылып беткәч, җирәбә салдылар. Бәхетеңә чыккач, ал, пешәне куе булса да сиңа, гел сарут кына булса да синеке. Үпкәләш юк. Чүкелгән, кайралган, көйләнгән чалгыларын алып, һәркем үз пае алдына килеп басты. Ләкин беркем дә пешән чаба башламады. Айдаш баба әйткәч кенә башлаячаклар. Гел шулай булган инде. Айдаш карттан башка бер генә күмәк эшкә дә тотынмаганнар. Бабай эш башларга бер дә ашыкмый. Корган тау астыннан тибеп чыккан изге чишмәдә йөзен, кулын юды, юеш кулы белән сакал-мыегын сыпыргалады да, тау түбәсенә менеп, карт имән күләгәсенә тезләнде. Тезләнде дә күзен йомып тын калды. «Хей, Айдаш бабай, ташла намазыңны!» дип кычкырды Сахия. Чалгылар күгәрә башлады бит. Кемдер көлеп куйды, ләкин бу көлүне берәү дә күтәреп алмады. Мондый вакытта Айдаш карт беркемгә дә җавап бирми. Кычкырган кешене соңыннан ачуланып та йөрми. Күрәсең, бу вакытта ул беркемне дә ишетми торгандыр. «Намаз укый диярин, намазлыгы юк», диде Сахия чытлыкай. «Тимә картка», диде Хәсәнша. «Ул синнән миннән күбрәк күргән карт. Нишләсен ул үзе белә». Бабасының нишләгәнен Ярмөхәммәт менә хәзер генә, тау башында торганда гына аңлады. Айдаш карт борынгы имәнгә, изге Ярмай рухына дуга кылган булган икән. «Изге имәнгә кагылырга ярамый», диде карт. «Имән борынгы бабабыз Ярмулла батыр кабере өстендә үсә. Тау астыннан изге чишмә бәреп чыга. Изгеләргә кагылсаң, нәселең корыр». Бу чишмәгә, Корган тауга татарлар гына түгел, һәр җәйне марыйлар, чуашлар, керәшеннәр дә килә. Изге суы шифалы була дип, шул суны эчәләр, шул суны өйләренә алып кайтып китәләр. Шуңа күрә аны изге чишмә дип атыйлармы икән, дип күптәннән сорарга йөри иде Ярмөхәммәт. «Бөтен халык җыелганга изге түгел ул, улым», диде бабай. «Изге булганга анда бөтен халык җыела. Керәшеннәр аны изге Җәрмәй чишмәсе ди. Чуашларга ул Чурмай патыр. Ярмай бабаны бөтен халык үзенеке саный. Тикмәгә генә түгел ул, балам. Ярмай батыр үз токымын гына явыз заттан коткарып калмаган. Тирә-яктагы башка токымнарны да аждаһадан коткарган. Коткарган, үзе һәлак булган. Борынгы риваятне халык бүген әнә шулай күңелендә саклый. Урта болынны гына түгел, ерак болынны да изге чишмә туендырып тора. Кыры елларда тирәендәге болыннар кипкән чакларда да изге чишмәнең суы кимеми. Изге димичә, ничек әйтәсең инде шундый чишмәгә? Чишмәләр күп безнең якта, бабай, диде Ярмөхәммәт. Һәр чишмәнең үз исеме, үз әкияте бар. Шулар турында сөйләле дигән сүз иде бу. Айдаш карт әйтелеп бетмәгән җөмләне шулай аңлады. Урман тавыннан элек 3 чишмә чыга иде.
Хәзер берәү генә. Әнә урман тавында 2 яшькелт урынны күрәсеңме? Элеккеге чишмә урыннары ул. Берсе Юа чишмәсе, икенчесе Ак Тәпән чишмәсе иде. Агып ята торганы Килен чишмәсе. Су алып кайтырга беренче көнне үк яшь киленне шул чишмәгә җибәрәләр иде дип уйлады Ярмөхәммәт. Тирәсендә юа күп үскәнгә Юа чишмәсе дип аталганында, тәпәне саргаймаганга Ак Тәпән дип аталганында Ярмөхәммәт белә. Иң кызыгы, иң шомлысы Зәһәр чишмәсе. Зәһәр чишмә турында сөйләтәсе килә Ярмөхәммәтнең. Айдаш картта оныгын нәкъ менә шул Зәһәр чишмә турында сөйләргә дип тау башына алып менгән иде. Бабай сүз башлады. Без ярмай үтергән аждаһа өстендә басып торабыз. Хәзер Кызылтау диләр инде. Аждаһаның башы әнә тегермән буасына терәлгән. Әнә мөгезе, күзләре юк инде. Мин бәләкәй чакта 2 күзе дә бар иде. Бик каты давыл вакытында аждаһа күзләре аска тәгәрәп төште. Берсе буага батты, әнә икенчесе яр кырында тора. Ярмөхәммәт, таш бит алар, бабай, дип әйтергә ымтынган иде, бабасы сөйләвен дәвам итте. Кемгә таш, кемгә баш. 400 елга якын яткач таш түгел күмергә әйләнерсең. Әнә муены буйлап сарык көтүе төшеп бара, без аждаһаның сыртында. 2 тау арасы аждаһаның ярасы. Ул ярык без төшеп менеп йөри торган сукмак. Ярмай батыр урагының эзе. 2 тау арасында Зәһәр чишмә. Ул аждаһаның агулы каны. Ярмөхәммәт белә, бу чишмәдән кеше түгел, хайваннар да су эчми. Эчкән җан иясен чир баса. Шуннан соң берәү дә мантый алмый, озак еллар кибеп корып йөри дә, сәламәтлеккә туя алмыйча җан бирә. Зәһәрле чишмәнең суы кимеми, улым, диде карт. Ага да ага. Зәйшә инеше буенда. Зәһәр чишмәдән түбән якта авыллар юк. Ярмайдан өстә авыллар чакрым сайын урнашкан. Аскы якта Зәһәр чишмәдән соң бер генә авылда очрата алмассың. Бик ерак баргач кына сирәк-мирәк авыллар күренә башлый. Башка инешләр Зәйшәгә кушылып, Зәһәрле чишмәнең агуын сыйгайталар. Су зыянсыз булып, саф чишмәләр белән катнашып беткән тирәләрдә авыллар күренә башлый. Айдаш карт тынып калды. Аннан соң тиз генә әйтеп куйды. Хәзер Дәватау гына калды. Дәватауның да тарихы бар, улым. Ул тауда дәвалы үләннәр үскәнгә аны Дәватау дигәннәр, иеме, бабай? Диде Ярмөхәммәт. Дөрес, анда мәтрүшкә, җиләк күп була. Элек анда чия, гөл җимеш бик уңай иде. Кавыннар тәгәрәшеп үсә торган ие. Гел бал гына була торган иде шул кавыннар. Бал гына ие. Бабай, нигә хәзер кавын үстермиләр? Сугышка хәтле дә, борын заманнарда да бик уңай ие кавын. Кая хәзер? Кавын кайгысымыни? Арыш бәрәңге үстерә кеше. Эх, ул Дәватау кавыннары 1000 чирдән дәва ие. Чияләр дә бетте. Гөл җимеш тә юк. Кавын да корыды. Кемгәдер үпкәләгәндәй, Айдаш карт турсаеп калды. Үпкәләвеннән арынгач, ул Дәватауга ымлап. Яхшылабрак кара әле, диде. Нәрсәгә охшаган Дәватау? Дөягә, диде сабый. Дөягә шул, дөягә. Дәва үләннәре өчен түгелдер. Дөягә охшаганы өчен Дәватау ул. Нигә соң Дөятау түгел? Борынгы вакыт дөяне Тәва дигәннәр бабайлар. Әнә бит, муенын сузып җиргә яткан да йоклый дөя. Тегеләре үркәчләре. Ярмай тыкымыннан булган Чапак мырза Кытай белән сәүдә иткән. Урта Азияга кәрван йөрткән дип сөйлиләр борынгылар. Шулай тынгысыз булгандыр инде, исеме дә үзенә йыгып тора. Чапак мырза. Чапак моннан төлке, аю, кеш тиреләре алып китә икән дә, тегеннән халыкка Кытай савытлары тоз ташы икән, чәй алып кайтып сата икән. Бик абруйлы адәм булган ул, Чапак мырза. Ташаяк, чинаяк, тоз, чәй алып кайтканы өчен халык аңа 1000 рәхмәтләр укыган. Моннан кыйбатлы җәнлек тиреләре алып барганы өчен аны Урта Азия, Кытай түрәләре бик тә яраткан. Гомерләр узган, Чапак мырза соңгы китүеннән кире кайтмаган. Юлбасарлар аның кәрванын талап, үзен суйганнар икән дип сөйләүчеләр дә була. Төрлечә юраганнар Чапак мырзаның югалуын. Шул хәбәрләрдән соң күп тә узмый, Чапак мырза кәрваны башында йөрүче карт дөя бер үзе ярмай уракка кайтып төшә. Кышкы әче бураннар башлана.
Әшәке зәмхәрир суыклар килеп, Ярмай халкының байтагы кырыла. Бу салкыннарны төньяктан, кутыптан җил алып килә икән. Чапак мырзаның карт диясе булмаса, Ярмай урак балалары бере дә калмый катып үлгән булыр иде. Теге бичара дөя саклап кала аларны. Дөя әче салкын җилгә киртә булып авылны ышыклап ята. Иртә торып карасалар, дөя үзе катып үлгән була. Шул заманнардан бирле Ярмай урак авылына кытып җилләре үтеп керә алмый икән. Әче җилләргә аркылы Чапак мырзаның ике үркәчле карт диясе Дәватау ята. Ничек инде? Дия бит аттан әз генә калку, ә Дәватау әнә дөнья хәтле, диде Ярмөхәммәт. 100 ел яткач туфрак өелә. Туфракта үлән, агач үсә. Таулар балам тәбәнәкләнми. Тау ташлар да үлән сыман үсә, диде бабай. Айдаш карт гомер булмаганны бик озак сөйләде бүген. Чәчәкләр, тамырлар турында риваятләр, салкын чишмәдәге табип балыкларының серләрен оныгы колагына ирештерде. Бабасын бүлдерергә шүрләп, Ярмөхәммәт тыңлады да тыңлады. Хәзер урманга киттек. Урман аша кайтырбыз, диде Айдаш. Алар туры сукмактан, зәһәр чишмә буйлап та кайта ала иде югыйсә. Таудан төшү белән авыл. Ни өчендер бабай оныгын әйләнеш юлдан, урман аша алып кайтырга булды. Урман иясе. Урманга тиз килеп җиттеләр. Урман авызына килеп җиткәч, Айдаш карт юл кырына утырды. Арыганнан утырмады ул, Ярмөхәммәт моны белә. Бабасы урман иясенә дога кыла. Һәр нәрсәнең җаны бар, улым, ди торган иде Айдаш баба. Җан ул ия. Кешенең эчендә кешенең иясе була. Менә шул ия җан дип атала. Урманның җаны урман иясе, суның җаны су иясе, су анасы. Болытларның да, давылның да иясе була. Өермәнең дә иясе була. Иясез һич нәрсә юк, улым. Иясезлек әшәкелеккә әтә. Иясез эт, иясез урман, иясез хуҗалык, иясез ил була күрмәсен. Ия белән кот икесе бер. Иясез малның коты булмый. Иясез урман котсыз урман. Мин әнә шул котка, иягә рәхмәт дугасы укыйм. Кешене изеп кыйнасалар, аның тәнендә кот калмый. Мәсхәрәләүгә ия түзә алмый, тәннән чыгып кача. Кеше җансыз кала. Кача алмаган чагында ия гарипләнә. Кеше чирле була. Котсыз кешеләр күрергә язмасын, балам. Коты иясе чыгып качкан йортлар күрергә язмасын. Иясез урманнар булмасын дип телим мин. Кешенең гомер максаты шул булырга тиеш. Котны качырмаска, котны сакларга. Котлы ияле булмаганнарны котлы ияле итәргә. Менә шул яшәү максаты, улым Ярмөхәммәт. Кешеләр шуның сырына төшенә алса, шулай гына бәхеткә, сәгадәткә ирешерләр. Дөньяның сырын аңлар өчен чәчәк сырын белергә кирәк. Чәчәк эченә узарга кирәк. Сирәк кенә булса да, чәчәккә уза алучылар бар. Үсемлекнең чәчәге булмаса, тамырына төшәргә өйрәнергә кирәк. Ә тамырга үткәннәр гел юк. Чәчәк тамырына узар өчен ыруның бер гомере кирәк. Безнең тыкым тамырга төшеп җитәргә әзер иде. Атаң сугышка китте шул. Шунда җеп өзелде дип курыккан идем. Син бүген сөендердең, улым. Син чәчәкне күрдең. Матурлыкны узып китмәскә өйрәндең. Гомерең озын булып, тамырга хәтле барып җитәргә насыйп булсын. Бабалы оныклы ике кеше урманга кергәндә, имән агачыннан бик матур бер кош очып китте. Үзе урманны яңгыратып кычкыра. Куркуыннан шулай кычкыра дип уйлады Ярмөхәммәт. Күкшә, диде карт. Урман каравылчысы Күкшә. Урманга кешеләр килә, урманга кешеләр килә дип кычкыра ул. Сак булыгыз, урманда кеше бар ди.
Хәзер бөтен урман Айдулла карт белән оныгы Ярмөхәммәтнең урман авызына кергәнен белә инде. Керпе дә, җылан да, урман иясе дә белә. Шәмәй качкын юлыннан 2 кеше урманга керде. Сак булыгыз, дип кисәтә Күкшә. Качарга тиешле җәнлек кача, яки куак артыннан безне күзәтә. Качасы килмәгәне үз гамендә булыр. Ә төлке якында гына йөри. Әнә бит, матуркай. Юлдан аерылып, урман эченә кереп киткән сукмак аланчыгында йылгыр төлке уйнаклый иде. Ул җәһәт кенә аска иелеп нәрсәдер эзли дә, башын күтәреп, пуф-пуф иснәнә. Ләкин кешеләргә карамый. Кешеләр аның өчен юк кебек. Исе дә китми, һаман нидер эзли, иснәнә. Атласаң, нибары 5 адымлап булыр. Сикерсәң, тиз генә койрыгыннан каптырырлык кебек. Безне үчекли, диде карт. Тотып кара, артыннан җитеп кара син аның. Тота алмыйсың. Менә генә бит минем матур койрыгым. Я, тотып кара, ди бит хәйләкәр. Ярмөхәммәт кинәт сукмакка сикерде. Төлке тавыш-тынсыз гына юк булды. Айдаш баба көткелдәп көлде. Хе-хе-хе, тоттыңмы? Сине үрти ул, синнән көлә. Күкшәдән соң кыш тавышлары шәк кенә тынып калган иде. Хәзер исләрендә дә юк. Ду килә урман халкы. Кышлар якында гына сайрый. Сайрый алганы сайрый, сайрый алмаганы кычкыра. Тиеннәр кул белән тотып алырлык арада гына. Аларга игътибар итмәгәнгә салышып барсаң, тиеннәр дә, кышлар да якында гына йөри. Әгәр дә син, тотып алырга дип уйласаң, шундук атылып читкә китәләр. Әйтерсең, алар Ярмөхәммәтнең уен укыйлар. Уеңны укымыялар, улым, диде карт. Синең күзеңнән, синең теләгеңне күрәләр. Синең муеның алар ягына борыла башлаганына кадәр алар күзәтә. Шул кечкенә хәрәкәтеңнән алар синең ниятеңне аңлый. Бабай, без бит аларга тимибез. Алар безнең начар кеше түгеллекне белә бит. Нигә алар бездән курка? Төлке килеп миңа сырпаланса, мин аңа зыян китермәм. Сыйпап сөеп торыр идем дә кире җибәрер идем. Шунда берәр тиен минем иңбашыма утырса, ни булыр иде инде? Кышлар, киекләр яхшы кешеләрдән дә куркырга тиеш. Табигатьтәге бар җан иясе кешедән яшеренергә, өркергә, качарга тиеш. Җәнлекнең тиресе никадәр кыйбат булса, аның гомере шул кадәр кыска. Кышның ите никадәр тәмле булса, ул токымга яшәве шул кадәр кыенрак булачак. Бу якларда кыр үрдәкләре бетте. Кыр казлары сирәгәйде, шәүкә белән карга бихисап. Курыксыннар, диде Айдаш карт. Курыксыннар, шулай кирәк. Кешегә артык нык ышанган кош һәлак була. Яки куллыкка төшә. Кулга ияләшкән хайван табигый матурлыгын җуя. Пошый әнә ничек мәхәббәт. Сыер үшән. Дуңгызда нинди матурлык. Кабанга карап туймассың. И үрдәгенә кара да, кыр үрдәге белән чагыштыр. Матурлыкны саклар өчен азатлык кирәк. Айдаш карт оныгын урманның иң аулак җиренә алып керде. Куе агачлар ачыклыгында абагалык. Җил агач башларыннан гына исе буза аска төшә алмый. Урманда шомлы тынлык. Әллә ничек сәер. Якты дөньядан, кешеләрдән, авылдан аерылып, бүленеп калганнар да мәңге шушыннан чыга алмаслар кебек. Айдаш карт абага арасына кереп китте. Ярмөхәммәт аңа иярде. Бераз баргач бабасы әйтте. Әнә, кара, диде. Ярмөхәммәт күзенә сарган пәрәвезне бармаклары белән сыдырып алды. Куе абагалык уртасында кабергә охшаш калкулык. Калкулык башында язулы таш басып тора иде. Шәмәй качкынның кабере шушы, диде Айдаш карт. Ярмөхәммәт өнсез калды. Аның башына утлы күсәк белән суккан кебек булды. Халык телендә җырлана торган Шәмәй качкын аңа әкият батыры сыман тоела иде. Башка балалар да аны бары тик борынгы бәет итеп кенә беләләр. Качкын Тимеркул Шаһимәрдән дип үзем яздым. Ташы искергән инде. Кымташ кына булды шул. Син, улым, яхшы таш куйдырырсың, үскәч. Тулысы белән яздырырсың. Елга бер булса да килеп карап тормасаң, каберне урман басып үтәр. Менә шулай кабер янындагы абагаларны утап торыш кирәк. Абагалар иле. Абага диңгезе монда. Шул диңгез уртасында кичкенә бер утрау Шәмәй качкын кабере. Исән чакта да туганнарыннан аерылып, каңгырап йөрергә мәҗбүр булган. Үлгәндә дә авызына су каптырыр кешесе булмаган. Инде кабере дә туганнарыннан ерак, кеше күзе күрмәс җирдә. Ятим кабер.
Ятим төшенчәсе күңеленнән сызылып узуга, Ярмөхәммәт тетрәнеп куйды. Ятим качкын. Бәлки, аның атасы да һәлак булгандыр. Һәлак булгандыр да, аның кабере дә шулай ятимдер. Анагының шундый газаплы авыр уйлар кичергәнен Айдаш карт сизенде ахрысы, сүзне гел икенчегә борды. Бүген төнлә абага чәчкә атарга тиеш иде дә, Ярмөхәммәт аның тавышындагы көлемсерәүне сизми калды. Бүген? Диде ул, гаҗәпләнүен яшерә алмыйча. Абага ел буена бер генә чәчәк ата диләр. Ихтимал, бәлки, гомеренә бер генә тапкыр атадыр. Чәчәк атканда да абага яшеренеп кенә төн уртасында гына ата. Яшерә ул чәчәген кешеләрдән. Кош-корт, киек җәнлек әдәмнәрдән курыккан кебек, абага да кешеләрдән курка. Ул үзенең токымын яшерә. Шуңа күрә абага урманның иң куркыныч җирендә, кеше сирәк килә торган куелыкта, сазлык дымлы урында гына үсә. Шуңа күрә абаганың чәчәк атканын күргән кеше юк. Абага чәчәген күргән кеше булса да, без аны күрә алмас идек. Абага чәчәген өзеп, тел астына салсаң, кеше күзенә күренмәс буласың. Абага чәчәген өзгән кешене без бер кайчан да белә алмаячакбыз. Кайсы тиле мин абага чәчәге өзеп, күренмәс кешегә әйләнә алам дип кычкырып йөрсен. Тиле булса, ул абага чәчәгенә кадәр барып та җитә алмас иде. Абага хәзер бөтенләй чәчәк атмый шул, дип дәвам итте Айдаш карт. Элек чыннан да чәчәк аткан ул абага. Шул чәчәкләрне авызларына кабып, бик күп мәкерле кешеләр күренмәс булып, әдәмнәргә зыян-зәхмәт кылып йөри башлаганнар. Шуннан соң абага чәчәген яшергән, мәңгегә яшергән. Хәтта яхшы кешеләрдән дә яшергән. Бәхет ул, абага чәчәге. Абага чәчәген өссәң, син бәхетле. Әмма абага бер кайчан да чәчәк атмый. Ялгыз кабер тирәсен бераз утап, җыештырганнан соң алар кайтырга чыкты. 90 яшьлек Айдаш карт белән 9 яшьлек Ярмөхәммәт, 9 гына яшьлек булса да, кинәт олыгая төшкән Ярмөхәммәт урман аша кайтып килә. Айдаш карт ни өчендер алак-ялак карангалый. Юл буенда гына үскән агачларның яфракларын сыпыргалап ала, очып киткән кошка карап кала. Ярмөхәммәт тә бер туктаусыз урманны күзәтә. Җентекләп текәлеп караган саен урман ачыла, киңәя бара. Элек күрмичә узган үсемлекләр, чәчәкләр, агачлар аңа зур булып күренә. Урман бай, урман матур. Шулай да урман шүрләтә. Һәр агач артында кемдер бар кебек. Ул кемдер сине күзли кебек. Син урманны 2 күз белән генә күзәтәсең. Урман сиңа 1000 күз белән карый. Алача киндер ыштаннан пычагын чыгарып, Айдаш карт туйра кисеп алды. Әдәм биеклеге булып үскән яшь имәннән бер ботак, икенчесеннән бер ботаклап миллек җиде. Монда туйралык икән, диде Ярмөхәммәт. Шул күкшә эше, диде бабай. Күкшә тынгысыз урман ясый. Кышка дип җыйган чикләвекләрен кай җиргә күмгәнлеген оныта да, чикләвекләр икенче язны тишелеп чыга. Туйра була. Туйра имән булып үсә. Айдаш карт имән себеркесен курыс белән бәйләп куйды. Хәзер 1 миллек каен җыябыз, диде ул. Айдаш карт култык астына туйра себерке, Ярмөхәммәт каен себеркесе кыстырып урманнан чыкты. Алар урман чыкканда юл җилләгән иде инде. Иртәгә иртән ура башларга була, диде карт. Кипшергән җирдән түбән таба атлавы җиңел. Айдаш карт җилтерәп кайта. Борын эченнән генә нидер көйли. Ул сәяхәттән бик канәгать иде бугай. Ул инде сөйләнми, юл буйлап авылга элдерә. Ярмөхәммәт аның артыннан көчкә өлгерә. 90 яшьлек карт димәссең, билләһи. Әйдә улым, вакыт аз калды, диде карт борылмыйча гына. Артта калган колын сыман Ярмөхәммәт бабасын куып җитә дә тагын калыша. Аннан тагын йөгерә юырта бабасын куып җитә. Шулай юрт-юрт атлап, терек-терек теркелдәп, алар авылга төшеп җитте. Ни өчендер Айдаш карт туры өйгә кайтмады. Турыда гына басма бар кие, нигә югары оч күпреннән әйләнергә булды икән бу бабай, дип уйлады Ярмөхәммәт. Аръяк урамында каршысына очраган һәр кешегә кычкырып сәлам биреп, сәлам алып йөрде Айдаш баба. Каз куучы әбиләрне сөйләндереп торды. Атың кем? Кем баласы син? Дип ыштансыз малайларның исемнәрен сораштырып китте. Белә лә ул картлаш кемнең кем баласы икәнен. Юри сорый. Әйттерер өчен, тел ачтырыр өчен шулай сораша ул.
Югарыш көпреннән чыгып, алар алачыкка таба китте. Йомышы булса булмаса да, Айдаш бабай тимерче алачыгы яныннан болай гына узып китә торганнардан түгел. «Нихәлләр бар, Рәвән?» – диде бабай, күрек янында күмер көйрәтеп азапланучы тимерчегә. Ярмөхәммәткә бабасының шулай шат исәнләшүе сәер тоелды. Салмак уйчан картны танымассың. «Урагың әзер, Айдулла бабай!» – диде Рәвән. Сөйләшеп куйганнар диярсең. Рәвән да нәкъ бабай сыман шат тавыш белән җавап кайтарды. Рәвән почмакка сөялгән уракны алып, тешләрен иске чүпрәкләр чыпта белән урап, Айдаш картка тоттырды. Карт миллеген оныгына сузды. «Арт басуны урып бетерергә чыдар!» – диде Рәвән. «Арт басуны бетерергә чыдар ла ул!» – диде Айдаш карт, түбән очка төшеп барганда. Ярмөхәммәт ике миллекне ике култык астына кыстырып, яңа төшкән сукмактан шап-шабатлап бабасы артыннан кайта. «Син шушында утырып тор!» – дип Айдаш карт уракны кыймага сөяп, Фәрхуннарга кереп китте. Бабайга анда ни калган икән дип уйлады Ярмөхәммәт. Байтак торганнан соң Айдаш карт чыкты. Картның Фәрхун белән ни сөйләшкәнен беркем дә белмәде. Шулай кайтып барганда, алар каршысына көянтә чиләк күтәргән Җәмига исемле хатын очрады. «Килен чишмәсеннән кайтасыңмы, кызым?» – диде бабай. Килен чишмәсеннән кайтканын күрсә дә, шулай сорый бу якта халык. Үзләренчә сүз башлау, исәнләшү була инде ул. «Ие, Айдулла абзый, менә әзмәз ял тигәндә тәмле су белән чәй кайнатып ишек дигән иек тә», – диде Җәмига түти. «Сафиулланың хәбәре юкмы?» «Юк, Айдулла абзый», – диде дә Җәмига яулык чите белән авызын каплады. «Кеше сугыштан да исән кайта. Исән булмаса, үле хәбәре килә. Безнекенең ни хаты, ни хәбәре, исәндерме, юктырмы, бер Алла белә. Озакламый син дә белерсең, килен. Озакламый хәбәр алырсың. Ходай кушсын инде, Айдулла абзый. Ике бала бит, аларны ничек үстермәк кирәк? Рәхмәт инде яхшы сүзеңә. Хәт син белешеп торасың. Исәнлегенә ышандыра алмыйм. Сабыр бул, килен. Барына да әзер була күр. Бик бетерешмә. И Аллам, ниләр генә күрергә язгандыр дип, Җәмига түти капкасыннан кереп китте. Кайтып җиткәндә аларны бригадир Хәсән ша каршылады. «Фу, тәмам аяк калмады», дип башлады ул сулышын еш-еш алып. «Сабир иманны ала язды, Айдаш абзый. Ник Лабагри иртә туктады, нигә Айдаш карт урмый?» дип кычкыра. Айдаш бабай уракны Ярмөхәммәткә тапшырды. Бу «бар улым, уракны себеркеләрне алып кереп кит» дигән сүзе иде. Ярмөхәммәт ишек алдына узды. «Сынды, Хәсән ша улым. Күрмисеңмени, урак сынды. Бер, беләм лә мин, Айдаш абзый, бик беләм. Урак сынганын да беләм, ул аны аңлыймыни. Икенчедән, яңгыр яуды. Анысын да белә ул. Әнә үзе килә. Бар инде, Айдаш абзый, күзенә күренмә, кереп кит. Ул сине эзләп йөри». Тыкрык борылмасында җигүле ат башы күренде. Баш артыннан гәүдә, тәртә, тарантас сузылып чыкты. Тарантаста киерелеп Сабир утыра. Айдаш карт юри кереп китмәде шикелле. Урамда йомышы булмаса да кузгалмады. Килеп җитәр-җитмәс, Сабир тарантастан сикереп төште, кулындагы нечкә тал чыбыгы белән күн итек кунышына чат-чат сугып алды. Сабир председательнең җитәкләү усулы чыбык, чыбыркы, йодрыктан гыйбарәт икәнен бөтен авыл белә. Тик Сабир бер кайчанда Айдаш картка кизәнмәде. Әшәке теле белән хатын-кызларның, карт-кыры, бала-чаганың котын алып бетерсә дә, Сабир председатель Айдашка кычкырырга базмый торган иде. Айдашка әйтәсе сүзләрен ул бүген Хәсәнша бригадирга кыйып бетергән иде инде. Шулай да бүгенге Сабир үзгә күренә. Председатель: «Нәрсә, Айдаш абзый?» дип, ичке бер зәһәрлек белән сүз башлаган иде Айдаш карт. «Әссәләму алейкум, Сабирҗан!» дип, аның сүзен кисте. «Бу сәлам, итәгатьсез бала. Мәдрәсәдә хәлфәң, мәчетеңдә муллаң, йорт җиреңдә атаң-анаң булмадымы синең? Олы кешегә сәлам бирергә өйрәтүче булмадымы? Иң башта кеше белән исәнләшергә кирәк» дигән мәгънәне үз эченә алган иде. Дәшми бу председатель Сабир дигәч тә, «Син дә узына башладың, Айдаш абзый!» дип кычкырды Сабир. «Урак төзәтергә дә вакыт булды, җирдә кипшерде, ә син тау башларында тасраеп йөрисең. Уттай эш өстендә кем мунча ягып халыкны котырта? Син, Айдаш абзый!» «Кипмәдә әле, Сабирҗан!» диде карт тыныч кына.
Бригадир Хәсәншә бер җай табып, шыпан-шыпан кыяклады. Арыш арасы кипмәгән әле, Сабирҗан, диде Айдаш карт. Машинага уралачак, атларга авыр. Ике ат бер лабагри тартмаска, диде Сабир. Кая ике ат, диде Айдаш баба. Рикәкәне атка санасаң, тавыклар көләр. Ул бит үзе көчкә йөри. Фураж бирмисең. Сабыр итик, Сабирҗан. Бүген юеш басуга кереп, атны аяктан йыкканчы, машинаны ватканчы, көтик иртәнгә чаклы. Бернинди сабыр да юк, Сабир да юк. Хәзер үк басуга чыгасың. Бүген кул белән урырга куш. Мин бүген чыкмыйм, диде дә карт капка келәсенә басты. Эх, Айдаш карт, син коммунист түгел, коммунист булсаң, мин сине партиядан чыгартыр идем, диде председатель. Синең шикелле коммунист булудан коммунист булмавың 1000 өлеш артык, Сабирҗан, диде Айдаш карт. Подсуд! Саботаж! Дип акырды председатель. Нигезеңне корытам мин синең, Айдаш карт, дип кычкырды да Сабир председатель тарантасына утырып каядыр китеп барды. Ал бакча артына пыскан Хәсәншә Айдаш карт янына йөгереп килде. Харап иттең, Айдаш абзый, диде бригадир үрсәләнеп. Нигә шулай әйтергә инде? Айдаш баба ишек алдына узды. Хәсәншә аңа иярде. Келәткә сөялгән уракны алып, Айдаш карт Хәсәншәгә сузды. Менә, Хәсәншә, бу теше Раван үзе тимер таптап ясаганы. Җир башына чыккан сайын карап тикшереп торсын урасы кеше. Иртәгә иртүк машинага уракны Раван көйләп бирер. Айдаш карт мунчага кереп китте. Бригадир ни әйтергә дә белмичә, уракны кочаклаган килеш ишек алды уртасында басып калды. Нигә алай киреләнәсең, Айдаш бабай, дип картны үгетләргә ымтынган иде дә, аксакаллы бу карт ике сөйләшә торганнардан түгел дип, Хәсәншә уеннан кайтты. Уракны тоткан килеш капкадан чыкты. Айдаш карт ташка эссе салып, мунча ишеген бераз ачык килеш тотты. Өр-яңа туйра белән кайын миллеген ләгәндәге суга батырды. Берничә тапкыр чайкаганнан соң, 2 миллек белән кырым ис тузаннарны ачык ишеккә таба куып йөрде. 2 тапкыр шулай эшләгәннән соң, ишекне ябып, тагын эссе салды. Бер уч су таш өстенә килеп төшү белән мунча ишеге шартлап ачылды. Тагын бик каты эссе салгач, Айдаш ишек алдына чыкты. Былдырдан ук күренеп тора. Факиһә өй алдын юып чыгарган, баскыч такталары сап-сары. Чабата башмаклар җепкә тезгән кебек тезелешеп тора. Тау урманнарны әйләнеп кайткач, картка нәрсә кирәген өйдәгеләр бик яхшы белә. Шәй кирәк Айдаш бабага. Мунча шәп булган, диде карт ишектән керешли. Хурлыгаян эшкә киткән ахрысы, өйдә күренми. Факиһә бабасына шәй хәстәрли. Үлеш анда, бабай, диде кыз. Колаклар пешәрлек булган. Мунча бүрәнәләренә кул тигерешлек түгел. Шырпы сызсаң, кабыныр да китәр, билләһи. Ту-ту, Алла сакласын. Шулай кирәк, диде карт. Әллә онык кызына җавап булды бу сүз, әллә председатель Сабир белән эштән генә бәхәсләшеп утыра, Факиһәгә ул мунча шулай кызу кирәк булып аңлашылды. Ярмөхәммәткә шулай кирәк сүзе Кабихҗан әллә кем булган. Бер дә әллә кем түгелсең әле, Шәкүр малае Сабирҗан гына. Булас биргәннәр аңар, харап булган. Итек кунычына чыбык сугып сөйләшкән була. Шәп әйттем әле. Шулай кирәк булып ишетелде. Мунча. Карт исә Сабирны күптән оныткан иде инде. Ул мунча турында уйлый. Ашыкмыйча гына чәй эчкәннән соң, «Әйдә, улым, киттек», диде. Ярмөхәммәт кулындагы кечкенә тартмачыкны Факиһәгә күрсәтмәскә тырышып, бабасына иярде. «Эй, кая алдың тартманы?» дип, аны Факиһә тотып алды. «Чакматаш белән ку кучкарда, миндә кабыгына», диде Ярмөхәммәт. «Апа, валлаһи билләһи, мин аны урынына куярмын.
Нигә ул сиңа, малай? Бер эшкә, апа. Ут күз чыгарыргамы? Давай китер капны. Апа, чакма белән ку, әнә кучкарда. Миңа аның тартмасы гына кирәк. Билләһи, мин ут белән уйнамыйм, апа, дигәч, Факиһә энесен ычкындырды. Ярмөхәммәт бу тартмачыкны кадерләп чүпрәккә тереп, мунча өйалдысының кечкенә тәрәзәсе төбенә куйды. Әһәм, дип, ул нечкә генә аваз белән тамак кырды. Эштән бабасының тавышы ишетелде. Әйдә, әйдә, улым, кер. Малай җәһәт кенә киндер күлмәктән шуып чыкты. Сүз киндерәнең кыска элмәгеннән тарткан иде. Алача киндер ыштан шуып төште. Ул күлмәк ыштанын төреп сәкегә куйды да мунча ишеген ачты. Маңгайга кап-кайнар һава килеп сыланды. Малайның тыны капланды. Айдаш карт мунчада нидер тылсымлы иде. Ишегеңне катырак яп, диде карт. Ярмөхәммәт бабасы кушканны эшләп, ишек катындагы сәкегә утырды. Айдаш карт малайның җилкәсенә йомшак кына сугып, «Түр сәкегә уз», диде. Кайнары ишек катында күбрәк була аның. Ярмөхәммәт ике кулы белән битен каплап, күрсәтелгән урынга барып утырды. Мунча эче тын алгысыз эссе иде. Ишектән килеп керүгә Ярмөхәммәт тирли башлады. Тау башындагы җилдән, кояштан яргаланган маңгай әчетә, тир ага. Кайнар тир маңгайдагы каш араларындагы керне агызып күзгә кертте. «Әлләлә!» – диде Ярмөхәммәт. «Башыңны ләгәндә чылатып ал», – диде карт. «Битеңне ю». Ярмөхәммәт җылымса су белән башын күзен юды. Сулышы иркенәеп китте. Айдаш бабаның исе дә китми. Ул сихерләвен белә. Таш капкачын ачып, әз генә кайнар су сибә. Су салган саен кайнар һава шаулап бүрәнәләргә килеп бәрелә. Аннан соң һава дулкыны ишеккә китереп ора. Ишек аңгырашып сыкрап куя. Ачылып китәр иде дә, ишек келәгә эләктерелгән. «Әнә шулай, ишек янына җыела ул эссе», – дип сөйләнә-сөйләнә, кулындагы 2 миллек белән бабай кылыч айкап сугышучы батыр шикелле булгана башлады. Менә шулай иткәч, эссесе ләүкәгә китә аның. Айдаш карт куып җибәргән кап-кайнар һава дулкыны Ярмөхәммәткә килеп бәрелә, маңгайны, бармакларны, иңсәләрне пешереп уза. Арыш кылчыклары кереп, чәнчеп йөдәткән урыннарда рәхәт бер кычыту уяна. Бабасы җилпегән саен эссе килеп бәрелә, тагын рәхәт булып китә. Мунча ишенә тәмле кайын исе, туйрага уралган мәтрүшкә исе таралган. Битен пешермәс өчен Ярмөхәммәт миллекне каплый да, яфраклар арасыннан салмак кына сулый. Үпкәләр хуш исле кайнар һава белән тула. Айдаш карт тагын эссе өсти, тагын өсти дә, 2 миллек белән эссене ишек катыннан тагын ләүкәгә куа. Аннан соң миллекләрне ләгәндәге кычытканлы суга батырып, үзе ләүкәгә менеп утыра. «Менә шулай», – диде карт. «Эссесе булмаса гына себерке белән чабына кеше. Яхшы мунчада себерке чабынырга түгел, эссене әнә шулай ишекле-түрле куып йөртер өчен кирәк. Тәмле исе өчен генә кирәк». Ярмөхәммәт идәндәге чүлмәктән 1-2 йотым салкынча әйрән эчте. Аяк үрә бассаң колак пешә. Шуңа күрә Ярмөхәммәт иелеп йөри. Ул янә түр сәкегә утырмакчы булды. «Ләүкәгә мен», – диде бабасы. «Анда чыдап булмый», – диде Ярмөхәммәт. «Әйдә», – дип, Айдаш баба анагын ләүкәгә яткызды. «Кайнарга түз, улым, салкынга түз. Безгә түзем булырга кирәк. Безгә гел эссе була. Җә гел салкын була, җә... Безнең ише халыкка урталык юк. Җә безне утлы табага бастырып кыздыралар, җә безне шакырайтып катыралар». Ярмөхәммәт бабасының нәрсә әйткәнен аңлап бетермәде. Айдаш карт 2 миллекне дә алып, ипләп кенә Ярмөхәммәтнең гәүдәсе өстендә җилпи башлады. Туйра белән кайын бала җилкәсенә тияр-тимәс кенә үтеп китә. Кычыткан тәнгә кап-кайнар һава килеп бәрелә. Тән пеште дип кычкырасы килә, ләкин тән пешеп өлгерми, илаһи ләззәт биреп, кайнар һава узып китә. Бераз түссәң, әрнү ләззәткә әверелә. «Һей, менә шулай», – дип бабай себеркеләрне сизелер-сизелмәс кенә Ярмөхәммәт җилкәсенә якынайта бара. Яфраклар тәнгә тиеп ала. Чәт-чәт итеп миллекләр алмаш-тилмәш җилкәгә куна башлады. «Һей, дип кычкыра бабай. Кешегә ләззәт бирү аның үзенә дә рәхәт иде күрәсең. Шунда мөгъҗиза башланганын сизде Ярмөхәммәт.
Айдаш карт минлекләрне кычыткан суында чайкап ала да, рәхәтләндереп онагын чаба. Ыштан бавы буып торган җирләргә яфраклар тиеп киткәндә, рәхәтлеккә чыдый алмыйча кычкырасы килә. Ярмөхәммәт кычкыра да, дип куя. Суккан саен суктырасы килә. Ә бабай шуны сизеп белеп тора кебек. Арыш кылчыклары талаган арканы чапсын иде, дип уйлады Ярмөхәммәт. Кайнар себеркеләр шундук аның җилкәсендә бии башлады. Тагын чапсын иде бабай, тагын чапсын иде, дип тели. 5-6 тапкыр чапканнан соң Айдаш карт ике себеркене дә анагының сыртына ябыштырып басып торды. Кайнар бу тирегә тәнгә батып сеңеп керә сыман. «Икенче ягыңны әйлән, улым», диде карт. Ярмөхәммәт чалкан ятты. «Шәҗәрәңне учла», диде бабасы. Шуннан соң Айдаш бер туктаусыз анагын чапты. Мәхшәр иде бу Ярмөхәммәт өчен. Чаба торгач минлек белән аркылыга буйга ышкый торгач, Ярмөхәммәтнең тәне йөзе килгән угыз дурышмагы төсле кызгылт сары булды. Бабай ләгәндәге калдык суны анагының өстенә сипте дә, «Җә, тор, хәзер минем чират», диде. «Син юына башла». Кая ул юыну? Бала атылып өй алдына чыкты. Монда рәхәт, салкынча. Мунча эченнән Айдаш картның чабынганы ишетелеп тора. Чаш-чыш, чаш-чыш. Бабай тагын эссе сала, тагын чаш-чыш. Бабай тагын ишек катыннан ләүкәгә кайнар бу куалый. Тагын ләүкәгә менеп баса, тагын ләүкәгә менеп ята. Бераздан ахылдый-ухылдый чабына башлый. Әнә шулай, хей! Ах! Әйдәгез әле, яфраккайлар, сихәтегезне сөякләргә хәтле узгаргыз. Бераздан атлып Айдаш карт та өй алдына чыга. Ул чыгу белән Ярмөхәммәт аңа урын бирә. Бабай сәкегә сузылып ята. «Шәп!» ди бабай. «Шәп ягылган!» Ярмөхәммәт юынырга дип эчкә узды. Бабасы хәл алган арада ул мунчала белән күбек кабартып, юынып, коенып өлгерде. Шул чак Айдаш карт керде. «Чыгасың дамыни, улым?» диде карт. «Эссе!» диде Ярмөхәммәт. «Мунча әрәм кала. Яккан, әйдә тагын бер чабыйнык», дип, Айдаш карт анагын янә ләүкәгә яткырды. Ду китереп әйләндерә чапканнан соң, «Булды, җитте», диде карт. «Бераз сулыш ал да, аннары мине чабарсың». Ярмөхәммәт өстенә салкын су бөркеде дә атылып мунчадан чыкты. Айдаш карт тагын эссе салырга кереште. Мунча тәмам кызып, шартлар дәрәҗәгә җитеп килә иде. Бераздан Ярмөхәммәт иелеп кенә мунчага узды. «Башыңа бүрек ки, бияләйләр дә шунда булыр», диде бабасы. Ярмөхәммәт тәрәзә кашагасына кыстырган бияләйләрне, чигә эленгән иске бүрекне киде дә, ике кулына ике минлек тотты. Ярмөхәммәт бакча карачкысына охшап калды. Бакча карачкысы чалдый-болдый җилпенә башлаган иде, Айдаш карт аны туктатты. «Яңа себеркеләреңне куй, улым. Алар авыр, искеләрен ал». Җиңел себеркеләрне алып, Ярмөхәммәт тагын җилпенә башлады. Кайнар һава тынны каплый. Бабай оныгы чапканны бик тә ярата шул. Бабасы үзен ничек чапкан булса, Ярмөхәммәт тә бабасын шулай чабарга тырыша. Берничә тапкыр җилпенгәннән соң, шәп иттереп себеркене бабасының җилкәсенә ябыштырып, басып куйды. Дигән ләззәт аша ыңгырашу ишетелде. Айдаш карт шулай ыңгыраша, ахылдый-ухылдый мунча керергә ярата. «Менә шул тешне чап, бу җиргә сук», ди Айдаш. Ярмөхәммәт бабасына рәхәт булган саен ныграк чаба. «Шәп!» ди карт. Шуннан соң Ярмөхәммәт нишләсен белә. Хәзер хәлдән тайганчы бабайның җилкәсен, бөер турыларын, аяк табаннарын чабарга кирәк. Айдаш карт авызыннан «Җитте, рәхмәт балам» дигән сүзнең ишетелүе булды. Ярмөхәммәт себеркене бабасына ташлап, мунчадан чыкты. Хәзер бабай үзе чабыначак. Бераздан аның аркасын ышкырга булыр, анысына гына түзәргә була. Бабасының аркасын ышкыганда, тышта нәзек кенә тамак кырган тавыш ишетелде. «Әһәм». «Ни бар, кызым?» диде бабай. «Мәтрүшкәле чәй китердем, бабай, өй алдына куям», диде Факиһә. Сырт ышкылганнан соң Ярмөхәммәтнең вазифасы бетте. Ул кымгандагы салкын су белән коенды да, алача сөлгегә уранып утырды. «Ух, мунчасы ла мунчасы! Чәйе, диде бабай. «Син беләсеңме, Ярмөхәммәт, мунча кайчан килеп чыккан, ә?»
Юк, бабай, белмим. Бик борынгы заманнарда татарларда мунча булмаган. Эх, шәйе лә шәйе. Кешеләр су кыйынганнарда вәссәлам. Элек заманнарда кешеләр бер ору булып, бер түбә астында яшәгәннәр. Бабалары, әбиләре, аталары, аналары, киленнәре, малайлары барысы да бергә булган. Алып батырның да нәселе ишле булган. Алып батыр уртанчы малайын өйләндерергә уйлаган. Чит-ят җирдән бик матур бер кыз ярешкәннәр дә туй ясаганнар. Туйдан соң алып нәселе корый башлаган. Эх, мәтрүшкәсе лә мәтрүшкәсе. Пәһлеваннар кибеп, жан тартканнар, хатын-кызлар кысырланган. Ә яшь килен берни булмагандай сау-сәламәт йөри ди. Агайлар сизенгәннәр, нәселнең кыруына шушы яшь килен генә сәбәпче, ул юха җылан булырга тиеш дигәннәр. Шуннан соң моның сихрен белергә уйлаганнар. Бу киленчәк чыннан да җыланнар токымыннан икән. Ә җылан кызларның кендеге булмый ди. Бөтен хатын-кызларның да кендеге була, ә җыланнарның кендеге булмый икән. Чөнки алар җылан күкәеннән яралганнар. Алып батырның уртанчы улы хатынын чишендереп карый да, аның җылан кыз икәнен фаш итә. Әгәр дә ул аның кендексез икәнен башта ук өйләнгән көнне үк белгән булса, нәсел булай хәтәр кырылмаган булыр иде. Шуннан соң аксакаллар уйлаганнар да бер фикергә килгәннәр. Өйләнгәч тә кияүне кәләше белән бер мунчага җибәрергә дигәннәр. Беренче көнне үк кияү күрсен, белсен, аның хатыны юхамы, әллә әдәм хатынымы. Менә шуннан соң татарлар мунча ясарга хәвәсләнеп киткәннәр. Шуңа күрә безнең халык иң беренче кияү мунчасы яга башлаган. Эх, шәйе лә шәйе. Һәр җомга алдыннан мунча керү зарури ди торган иде Акбарыш бабай. Ярмөхәммәт бабасы сөйләгән әкиятне йотлыгып тыңлады тыңлавын, әмма дә мәгънәсен аңлап бетермәде. Байтак вакытлар узгач, үзе кыз куенына кергәч кенә, ул аксакаллы бу картның хәйләсенә төшенер. Хикмәт юха җыланда түгел икәнлә. Хикмәт тормыш, йола, гадәт шартларында икәнлә баса. Ишле гаиләдә яңа өйләнешкәннәр иркенләп серләшә алмый. Атнага бер булса да икәүләп мунчага бару бик четерекле мәсьәләләрне хәл итә. Ярмай урак авылын гына түгел, күрше күләннәрне дә гаҗәпкә калдырган бер вакыйганы Ярмөхәммәт әле дә булса хәтерли. Анасы Хурлыгаян ягыннан агайны Җәмлыгыл абзый өйләнгән көнне үк беренче хатынын аерып җибәрде. Җәмлыгыл абыйның анасы күршеләренә зарланган. Киленебез яккан мунчама бармады. Җәмлыгыл ялына, мин үгетлим. Юк, бармыйм ди ифшо. Кире тәре. Заһирәттәй. Бер ярамаган тилчә мазары бардыр аның, дигәннәр авыл хатыннары. Әстәгы, может ул юха җыландыр, шуңа күрә ире белән мунчага бармыйдыр. Ирен яратмый инде алайса, яратса барыр иде. Икенче көнне Җәмлыгыл ат җиккән дә әйткән. Ярар үскәнем, син ата-баба йоласын тотмыйсың икән, бигайбә, дип киленчәкне кире илтеп куйган. Айдаш баба тагын мунчага кереп китте. Ул тагын чабыначак. 4 себеркенең 4-сеннән чыбык-чабык кына калачак бабайдан соң. Өй алдындагы чәйне бер үзе эчеп бетерәчәк. Шушында суынып, корынып, кипшенеп, бәйрәм киемнәрен киеп өйгә кайтачак баба. Өйдә чыннан да бәйрәм исе аңкый иде. Самавар яңадан куелган, матур итеп, моңлы итеп салмак кына чыжлап сайрап утыра. Казан өстеннән бу күтәрелә. Өй эче тулы кыймак исе. Бабасы мунчадан кайтып кергәч, ынык кыз сөйләнә башлады. Мунча булгач мунча булсын, бәйрәм булгач бәйрәм итсен бабаң, диде әнкәй. Шуңа күрә теге онны тугылап, кыймак пешерергә кушты. Үзем дә әйтермен дигән идем дә онытылган. Ярый инде, үзегез сизенгәнсез, диде карт. Ул канәгать иде. Ярмөхәммәт белән Факиһә самавыр тирәли утырды. Ләкин Айдаш карт табын ягына борылып та карамады. Анагыз кайтканны көтик, балалар, диде ул. Бәйрәм ашы бергә тәмле була ул. Кыймак суына бит, диде кыз. Аның тавышында үпкә чаткысы сизелде. Суынмас, кызым. Син аны тимер табакка салып, өстен каплап, казан астынарак куй. Хурлыгаян эштән бик арып кайтты. Икшәр норма урак урап кем генә арымас. Ул болдыр баскычына утырып,
Чабатасына иярә кайткан арыш орлыкларын җиргә какты. Тавык халкы берсен-берсе баса сота өерелеп, орлык өчен талаша башлады. «Үлешәсез бит инде», – диде Хурлыгаян ачусыз гына. Өйгә кергәч, Хурлыгаянның күңеле күтәрелеп китте. Җелекләргә үтә торган тәмле ис таралган. Кайнатасы, балалары өстәл тирәли кайнаша-кайнаша аны көтә. Чәй көтә. Коймак көтә икән бит. Аннан башка табынга утырмасларын ул яхшы белә. Белсә дә, «Нигә ашамадыгыз инде?» – дип кызына пышылдады. «Бабай бит», – диде кызы, – «сине көтәргә кушты». Факиһә самавыр башындагы чәйнекне чак кына кыйшайтып куйды. Самавыр болындагы челлә чикерткәләре авазы чыгарып яңара башлады. Ана кеше кулларын, битен сөннәтләп алгалаганчы табын әзер иде инде. Хурлыгаян яртылаш кына булса да бәхетле. Кызы белән улы бер сөенеш. Үз атасыдай булып беткән кайнатасы да авыр чакта нык терәк, шөкер. Ни әйтсәң дә, өзелеп ашыкканнары бик сирәк булды. Айдаш карт балаларга ачтан шешенергә ирек бирмәде. Чабата ясап сатты. Хурлыгаян палас сугып, барыбер өчен очка ялгап, җан сакладылар. Шулай да олы бәхет өчен бер генә кеше җитми табынга. Хисбулла җитми. Табын янында беркем бер сүз кузгатмады. Бер уч он тугылап пешергән кыймакны бетә күрмәсен дигәндәй тәмләп ашадылар. Чәй күбрәк эчелде. Чәйдән соң Хурлыгаян белән Факиһә мунчага җыена башлады. Ярмөхәммәт мунча тәрәзәсе өстендәге буш тартмачыкны алып, бакча аша су буена төшеп китте. Айдаш карт ак өйнең түрсәкесенә үрмәләде. Тир корыткыч сөлгесен ул нишләптер өстәл башында, кара өйдә калдырмады. Сөлге сәер булып карт артыннан сөйрәлеп бара. Айдаш карт ак өйгә кереп киткән инде. Ә сөлге Айдаш карт артыннан җыландай шуышып барасыман тоелды Хурлыгаянга. «Әткәй, сөлгеңне ташла!» – дип кычкыра язды Хурлыгаян. Аның урынына кызы өлгерде. «Бабай, сөлгеңне калдыр!» – дип көлә-көлә Факиһә бабасы иңенә ябышкан сөлгене алып чөйгә элде. Аналы-кызлы мунчага киткәндә картның «Ерак китеп йөрмәгез!» дигән тавышы ишетелде. «Ерак түгел, бабай, мунчага гына!» – диде Факиһә. Абага чәчәге. Бабасы да, башкалар да Ярмөхәммәт уйнарга чыгып китте дип уйладылар. Уйнарга китмәде ул, урманга китте. Чакмадаштан бушаган тартмачыкны чүпрәккә төреп, абагалыкка китте. Бәлки, абага Ярмөхәммәттән чәчәген яшермәс? Ятып калганчы атып кал. Ярмөхәммәт бәхетен сынап карарга булды. Бабай белән урманда рәхәт иде. Ялгыз башын гына шүрләтә. Агач артында күзләр бар. Алар синең һәр адымыңны күзәтеп тора. Яман ният белән карыймы ул күзләр? Әллә булай гына карыймы? Бәлки ул төлкедер. Бүре булуы да бик ихтимал. Барасың да барасың, ә билгесез караш һаман синнән калмый, ияреп бара. Ияреп бара, ә үзе күренми. Ул билгесез затның аяк тавышлары да ишетелми. Коры ботаклар да шартлап сынмый, кипкән яфраклар да чыштырдамый. Ярмөхәммәт шунда гына аңлады. Бу караш урман күзе. Дөресрәге, урман иясенең карашы иде бу. Урман иясе Ярмөхәммәткә тимәс. Ярмөхәммәт урманга явыз ният белән килми. Бары тик абага чәчәге өчен генә. Тимәс аңа урман иясе. Ә шулай да шүрләтә. Урманда кеше бар, урманда кеше бар. Бәләкәй кеше абагалыкка таба бара. Сак булыгыз, урманда кеше бар, дип кычкырып узды күкшә кош. Урманга керү белән караңгы төште. Күзгә күренмәс сукмак сабыйны абагалыкка китереп җиткерде. Көндез үк сайлап куйган карт зиреккә менеп, төн уртасын көтәргә булды Ярмөхәммәт. Ул чакматаш тартмасы төрелгән нәни төенчеген тешләп, җәһәт кенә зиреккә үрмәләде. Зирекнең сөзәк ботагына менеп атланды.
җилкәсе белән агач кәүсәсенә сөялде. Арка яктан һөҗүм була алмый, аны зирекнең юан кәүсәсе саклый. Астан да куркыныч юк, бүренең, төлкенең буе җитмәс. Тукран тавышы ишетелми. Көне буе агач чукып, мие чәчрәп чыга язгандыр да ял итәдер. Күкшә тавышы да яңгырамый, көн кошлары әкренләп тына, төн кошлары бер-бер атлы уяна бара. Аста коры яфракларны кыштырдатып көрпе йөри. Ху-ху дип, сак белән сык бер-беренә аваз сала. Өстә, агач башларындагы зәңгәр ачыклыкта, ара-тирә ябалыкларның тавышсыз-тынсыз гына очып киткәннәре күзгә чалынып кала. Ярканатларның тын гына очканнары күңелгә шым сала. Алар шулкадәр тиз оча, күз иярми кала. Әйтерсең лә кемдер ыргыткан таш шулай атылып китә. Һич нинди тавыш юк. Канат җилпегән, каурый сызгырган колакка ишетелми. Фуй-фу, фуй-фу дип кайдадыр ябалак фуфылдый. Бөтен урман зиң итеп зиңләп тора. Нәрсә шулай зиңли? Әллә колак шулай чыңлыймы? Ныклап яшеренгән булса да, каһәр суккан черки халкы Ярмөхәммәтне тәки эзләп тапты бит. Әллә шул озын борыннар тавышымы теге зеңгелдәвек? Юк, черкиләр безлиләр, зеңгелдәмиләр. Хәзер Ярмөхәммәт тик кенә утыра алмый инде. Шәбәләнә, кашына, үз яңагына сугып-сугып ала. Муенына да чат ябышалар имансызлар. Ул шәбәләнә башлау белән әлеге зеңгелдәү юкка чыга. Колак янында черки безелдәү генә торып кала. Бераз тик утыргач, урман тагын тоташ зеңләү белән тулды. Шунда ул зеңләү тавышының кайдан килгәнлеген аңлады. Баш очында гына вак черки баганасы басып тора. Меңләгән черкичекләр бөтен дөньяны зеңләвек тавышы белән тутыра икән. Үзләре тәнгә ябышмыйлар, үзләре очып та китмиләр. Багана булып кайнашалар, зеңлиләр дә зеңлиләр. Бер кизәнсәң, черки баганасы юкка чыга. Аннары күз ачып йомганчы янә пәйда була. Зәңгәр күк йөзе аша тавышсыз гына тагын бер ярканат очып узды. Аның артыннан җепкә тагылгандай ябалак атылды. Тагын бер кат мәче башлы ябалак фуйфулап алды. Аннан соң шәүлегән мияулаганы ишетелде. Абагалыкның уртасында шәмәй качкан кабере. Кабер күренми. Күренмәсә дә, ул төнге урманга тагын да шым өсти. Ярмөхәммәт бирешеп килде. Шул чак аста абагалыкта могҗиза булып алды. Әллә каян читтән, кар урман эченнән шул кадәр матур асылташ очып төште дә абага сабагына кунды. Сабакка кунуга ук асылташ чәчәккә әверелде. Ярмөхәммәт төштер бу дип уйларга да өлгермәде, шул чәчәктән ерак түгел генә тагын бер чәчәк ачылды. Әс, тагы, дип шаккатты Ярмөхәммәт. Бу чәчәкләрнең матурлыгын башка бер чәчәк белән дә чагыштырып булмас иде. Чәчәкләрнең берсе бирәзәнең сыйгырак төсе белән балкый, икенчесе алсу. Зәңгәр су төслесенең уртасында алсу ут ялтырый. Алсу чәчәкнең үзәгендә зәңгәр су төс. Балкый утлар җем-җем җемелди, күк йөзендәге йолдызлар салкын кичләрдә шулай төрле төсләр белән яна. Ярмөхәммәт зиректән шуып төшкәнен сизми дә калды. Барган уңайдан ул тиенчеген чишеп тартмачыгын алды, чәчәкнең иң беренчесенә якын килде. Йөрәк колак ярысына бәрә. Каушаган йөрәк тавышы бөтен урманны яңратып дулый. Ярмөхәммәт чәчәккә иелде. Якыннан ул тагын да матуррак күренде. Караган сайын чәчәк Ярмөхәммәтне үзенә ныграк тарта. Күзне аннан айырып булмый. Күз кабагы белән бер сирпеп алсаң, чәчәк юкка чыгар сыман. Кышкы кичләрдә казан астына яккан учактагы утлы күмергә карап утырырга ярата Ярмөхәммәт. Күмер өемендәге иң матур ялкынлысын, алсу катнаш зәңгәр су күмерне сайлап ала да, энен җуеп, учак янып беткәнче шуңа карап утыра. Утыра торгач, күмер шул кадәр матур дөнья булып ачыла ки, хәтта шул матурлык эченә керәсе килә башлый. Ул матурлык пешермәс, яндырмас, тәнне көлгә әйләндермәс кебек тоела. Абага чәчәге нәкъ менә шуның кебек балкый, яна. Күзен йоммыйча Ярмөхәммәт матурлыкка карый. Шулчак күрше абагадагы ут кинәт һавага күтәрелде дә юк булды. Димәк, абага чәчәген үз сабагында сакламый. Димәк, чәчәк кайдадыр читтә, яшерен урында саклана.
Вакыт җиткәч, чәчәк үзе очып килә дә, абаганы серкәләндергәч кире китә. Яңадан яшеренә юкка чыга. Шуңа күрә кешеләр аның чәчәген таба алмый изаланалардыр, дип уйлады Ярмөхәммәт. Бусы да очып китә күрмәсен дип, Ярмөхәммәт асылташка үрелде. Ләкин аның бармаклары матурлыкка кагылмады. Чәчәккә кул тигезүдән курыкты ул. Матурлыкка кул тигерү, ихтимал, кешеләргә ләззәт бирә торгандыр. Ә кеше кулы тигәннән матурлык үзе рәхәт ала микән соң? Үсемлек сабагын тырнагы белән өзеп, ул чәчәкне сабак белән бергә тартмачыкка салып, янә чүпрәк белән төрде. Төенчекне күкрәгенә кысып, аягүрә баскан иде, егылып китә язды. Күк йөзе меңләгән матур йолдызлары белән абагалыкка егылып төшкәнмени? Абага чәчәкләре шул кадәр күп төрле. Берсе алсу, берсе яшькелт, икенчесе зәңгәр су. Кайбер чәчәкләрдә бөтен төсләр дә бар. Ярмөхәммәт абагалыкта озак тормады. Ут чәчәге салынган тартмачыкны күкрәгенә кысып, артыннан 100 албасты кугандай караңгы сукмакка томырылды. Урманны чыккач та ул байтак чапты. Куып килүче юкмы дигәндәй, туктап артына борылды. Куа килүче юк иде. Артта кап-кара урман шәүләсе сузылып ята. Ярмөхәммәт бераз сулыш алгач, тагын юырта башлады. Алда кара кучкыл булып авыл ята. Бер ут әсәре юк, өйләр күренми. Әйтерсең лә авыл юк, кара шомлы шәүлә генә күзгә чалына. Ара-тирә этләр өргәне ишетелгәләп куймаса, бу караңгы шәүләне әрәмә дип уйларга мөмкин. Туры басмадан үз урамнарына чыккач кына Ярмөхәммәтнең ишенә бераз җан керде. Шул вакыт этләр ешрак өрә башлады. Түбән очта Сафиҗан абыйлар тирәсендә эт улый. Сафиҗан абыйныкыннан башка уларлык эт юк анда. Алабай шулай улый. Башка этләр аңа өрә-өрә җавап бирә. Алабай тагын озын итеп улады. Төн уртасында эт улавы зиһенне бораулап, бәгырне чәнчеп узды. Ярмөхәммәтнең күңел пичмагында шом яралды. Шулчак Ярмөхәммәтләр тирәсендә капка келәсе шалтыраганы ишетелде. Рәүфләр капкасы, дип уйлады Ярмөхәммәт. Бераздан соң тагын бер капка келәсенә бастылар. Монысы Ярмөхәммәтләр капкасы. Ярмөхәммәтне эзләп әнкәсе Рәүфләргә кергәндер дә кире чыккандыр. Бераз кайта торгач, Ярмөхәммәт тәрәзәләрдә ут күрде. Мине эзлиләр, диде ул ишетелерлек итеп. Үз турыларына җиткәндә Ярмөхәммәт сәер бер җанлылык, хәрәкәт, ыгы-зыгы барлыгын сизде. Рәүфләр капкасы тагын шалтырап ачылды. Капкадан Рәүфнең анасы Мәрфуга апа чыкты. Ул: "Хи, Алланың рәхмәте", дип шомлы тавыш белән сөйләнә-сөйләнә урам аркылы чыгып, Ярмөхәммәтләр капкасына таба китте. "Ни булды, Мәрфуга апа?" диде Ярмөхәммәт караңгылык эченнән. "Әллә мине югалттыгызмы?" "Әстәгъфирулла, Ярмөхәммәт, синме бу?" диде хатын. "Кайда йөрисең син? Бабаң бит!" Ярмөхәммәтнең йөрәге табанына төшкәндәй булды. Ике өйдә дә ут яна. Ул сәер бер шомлы халәттә кара өй ишеген ачты. "И Аллам, кичтән генә йөгереп йөрде югыйсә", дип ярым җылап, ярым пышылдап сөйләнә әнисе. "Кая йөрисең син?" диде Факиһә. "Бабай." Өй эчендә тагын күрше карчыклары бар иде. Ак өй ишеге ябык. Мәрфуга апа ак өйгә узды. Ярмөхәммәт нишләргә белмичә аптырап, ишек катында басып калды. "Менә улым Ярмөхәммәт", диде Маһибәдәр әби. "Бабасыз да калдың инде." Анасы җылавыннан туктап, тыңкышланган борынын тарта-тарта Ярмөхәммәт янына килде дә кочаклап алды. "Бабаң дөнья куйды бит, балакаем", диде дә, тавыш чыгармаска тырышып, тагын җылый башлады. Ярмөхәммәт берни аңламады. Ул тартмасын кушучлап тоткан да, күкрәгенә кыскан килеш тик тора. Әбиләр пышын-пышын гына сөйләшә. "И гомер диң, я Алла, я Кәбир, урыны җмахта булсын." Әнкәсе аны ак өйгә алып керде. Түр сәкедә Айдаш баба чалкан ята иде. Гәүдә ак чүпрәк белән капланган. Күкрәгенә Айдаш картның үз пычагы куелган. Бу хәнҗәр. Айдаш карт аны шулай атый иде. Бабасының иң кадерле әйберсе хәнҗәр икәнен Ярмөхәммәт яхшы белә. Ул аны урманга барса да, печәнгә чыкса да, уракка төшсә дә, бер кайчан да үзеннән калдырмый иде. "Миннән соң бу хәнҗәр сиңа калыр, улым", дигән иде бабасы. Ул чагында Ярмөхәммәт бик бәләкәй булгандыр шул.
Кайчан үләсең соң син, бабай? Дип сораган иде. Бабасы аны аркасыннан сөеп, син бу хәнҗәрне йөртерлек булгач, диде. Сәке йөзлегендә Бәдигыль Җамал әби утыра. Ул ишетелер-ишетелмәс кенә дога укый. Хурлыгаян баласын кайнатасы янына ук алып килде. Хатын ипләп кенә каплавыч почмагын ачты. Каплавыч астында Айдаш карт йоклап ята иде. Имәнгеч бер тойгы кичерде бу вакытта Ярмөхәммәт. Бабасы баба инде. Ул гел шулай йоклый. Йоклаганда Ярмөхәммәт гел аның янына елыша иде. Бабасы борылыр иде дә, тыштан туңып кергән оныгын йонлы, җылы күкрәгенә кысып, баланың ике аягын да ике бот арасына куеп ята иде. Җылы иде, кайнар иде аның бабасы. Менә хәзер дә җәймәне күтәреп, бабасы янына кереп ятар төсле тоелды аңа. Ләкин Ярмөхәммәт бабасына елышмады. Бабасының йөзен күргә үк ул имәнсенеп куйды. Бабасы нәкъ бабасы булса да сәер иде. Элеккеге бабасы шулай чалкан ятса гырлый иде. Гырламаганда мыш-мыш килеп сулыш алып йоклый иде. Яки аның борыны сызгыра торган иде. Я бабасы төшендә авыз чапылдатып нидер шәйни-шәйни мыгырдана иде. Ә бу бабай тик ята. Ул тере түгел, аның җаны юк. Ярмөхәммәт шуны аңлады. Ул үзе дә сизмәстән бабасыннан читкә тартылды. Әнисе мәетнең йөзен каплап куйды. Аннан соң дәшми-тынмый гына баласын ак өйдән алып чыкты. Бәдигыль Җамал әби догасын ишеттеребрәк укый башлады. Гел уйламаганда диген, кинәт булган икән шул, диде Махибәдер әби. Урыны җәннәттә булсын, я Раббым. Үзе су ташыды, үзе мунча якты, урманга барып яңа себерке бәйләп кайтты, җен кебек эшләде. Озак итеп мунча керде, чиста киемнәрен киде. Ямаулы алачалар биргән идем дә, юк килен, миңа теге күлмәк ыштаннарны бир дип үзе сорап алды. Сизенгәндер бәгыркәй. Үлем шаукымы белән йөргән инде ул, диде Махибәдер әби. Бик җиңел әҗәл булган инде. Саваплы кеше иде, мәрхүм. Мунчадан чыктык Факиһә белән, ул бу юк иде, чакырып алды. Кая Ярмөхәммәт ди? Уеннан кермәде әле дибез. Кайда ул ди? Факиһә әйтә, Ярмөхәммәт берәр җылы мунчада малайлар белән кич утыра торгандыр ди. Факиһәне эзләтеп кайтардым. Юк Ярмөхәммәт. Бик көтте инде Ярмөхәммәтне. Ике сүзнең берендә кая Ярмөхәммәт дип сорады. Килен, вакыт җитте миңа ди. Хисбулла хәбәрсез, исән булса бер кайтыр әле. Хисбулла минем сүзгә карамады, сине сайлады. Дөрес килен, мин сине алдырырга разый түгел идем. Шулай да син әйбәт килен булып чыктың. Рәхмәт, өметем өзек иде. Шөкер, Ярмөхәммәт безнең сизгерлекне алган атасыннан. Ул дөньяның сиренә төшенәчәк бала. Шуның өчен рәхмәт сиңа. Кайтмадымы Ярмөхәммәт дип сорады тагын. Факиһә, син дә әйбәт күңелле бала ди. Рәнҗемәгез карт атагызга, төрле чаклар булгандыр. Заманалар шундый килде бит безгә. Шулай дигәч, мин җылый башладым. Җыла, килен, җыла, диде. Сүзең булса, килен, әйт. Хәзер тел яшерүнең мәгънәсе калмады ди. Юкны сөйләмә әткәй, сиңа үләргә иртәрәк әле дидем. Менә шулай сөйләш син минем белән ди. Тавышың матур бит синең, килен. Ишек алдында малларга дәшкәндә, мин синең тавышыңны рәхәтләнеп тыңлый идем. Шулай дигәч, тыела алмыйчан, тагын җылап җибәрдем. Факиһә җылый, мин җылыйм. Әткәй әйтә, алай тавышлы җыламагыз ди. Мәет янында күз яшы күрсәтү килешмәс. Тавышлану, кычкырып җылау гел ярый торган эш түгел. Тып-тын гына минем рухыма дога кылырсыз. Тып-тын гына минем яхшы эшләрем турында уйлап утырырсыз мәетем янында. Әткәй, үзең рәнҗемә инде миңа, дидем дә, тагын сыгылып төштем. Шул чак әткәй нидер әйтергә теләгән иде ахрысы, ягын сакалын күтәрде дә, җиңел сулап куйгандай итте дә, башы кыйгаеп төште. Кулымда җан бирде. Ярмөхәммәт күзләрен зур ачып, бүлмәч сәкесендә утыра. Мәет сакларга тагын бер-ике карчык керде. Карчыклар алмашлап ак өйдә Айдаш баба мәете янында утырып торалар да монда чыгалар. Факиһә самавыр куеп җибәрде. Бәдигыль Җамал әби бу якка чыгып, көйле китап укый башлады. Ишетелер-ишетелмәс моң да Ярмөхәммәтнең кинәт катып калган күңелен йомшартмады. Бер почмакта әнкәсе кемнәр беләндер кәфенлек, тастар башлары, гүр сәдакасы турында пышылдаша.
Аббага чәчәген алып кайттым мин, диде Ярмөхәммәт үз алдына. Бәдигылҗамал әбинең гел бер төрле тавышы малайны изрәтте. Ул чәчәк салынган тартмачыгын учлаган килеш сәкегә ятып йокыга китте. Айдаш картның мәетен гүргә иңдергәндә Ярмөхәммәт кабер якасыннан читтә басып торды. Кабер инде күптән әзер. Кымсыз зират зур итеп авызын ачкан да, кайчан соң миңа ризыгымны каптырасыз дигән сыман тын гына шым белән мәет көтеп тора. Кабер авызы белән янәшә Айдаш бабаның җиназасы ята. Мулла абзыйның озак итеп җиназа өстендә ясын чыгуы да, бабайны җирләргә килгән карт корының ара-тирә ютәлләштергәләп утыруы да Ярмөхәммәт колагына кермәде. Ярмөхәммәт әллә нинди сәер бер хәлдә тораташ булып каткан да, күрше кабер өстендә котырып үскән сирин чәчәкләренә караган. Гаҗәп икән, дип уйлады Ярмөхәммәт. Сирин әллә кайчан чәчәк атып куйды бит инде. Бу тиле куак нигә соңга калган? Сирин тәлгәшләре шул кадәр тыгыз, куе, әйтерсең лә Халид бабай кабер өстендә чәчәкләр кибәне өеп куйганнар. Җил булмаса да, зират агачлары шаулап ала. Югарыдан исеп киткән җилнең итәге агачларның иң очындагы берничә яфракны бер-беренә бәргәләштергәләп китә дә, яфраклар тагын ихтыярсыз шәлпрәеп асланып кала. Ярмөхәммәт җыламый. Мәет өстендә җыларга ярамый. Мәет өстендә хәтта кычкырып сөйләшергә дә кушмыйлар. Айдаш картны юарга иртүк картлар килде. Ярмөхәммәт аларга сабын сөлге, чиләк су, кымган ташып ярдәм итеп торды. Җиназаны өйдән алып чыктылар. 10 кеше күтәреп зиратка алып китте. Ярмөхәммәтнең анасы, апасы Факиһә, күрше хатыннар капка төбендә басып калды. Барысы да яулык очлары белән битләрен каплап җылы иде. Ярмөхәммәт иң алдан йөгерергә дип башка чыккан иде, Мулла абзый аны җиңелчә генә шелтәләгәндәй, җиназа алдыннан барырга ярамый, дип артка куды. Шуннан соң ул җиназачылар сафының иң артына чыкты. Ул әледән-әле борылып карый. Күрше карчыклар, анасы, апасы һаман кереп китмәгәннәр әле. Зират борылмасына җиткәч, Ярмөхәммәт тагын артына борылды. Әбиләр, апалар таралып бара. Капка төбендә анасы белән апасы һаман тора. Ярмөхәммәт белә, алар һаман җылый. Җиназа тыкрыкка керде. Тыкрык башында Галимхан белән Рәүф килеп кушылды. Мәетне гүргә иңдерер вакыт җитте. Шул чак җил исеп куйды. Халид карт кабер өстендә үскән сирин тәлгәшләре атынып алды. Сирин исеннән Ярмөхәммәтнең тыны капланды. Куе, тынчу, авыр иде ул ис. Кил, улым, Ярмөхәммәт, диде Мулла абзый. Бабаң белән бәхилләш. Якынрак җибәрегез баланы. Җиназачылар быек кына бер читтә торучы Ярмөхәммәтне мәет янына уздырдылар. Ярмөхәммәт бабасының таплана башлаган йөзенә карады. Кулы белән аның битен сыпырырга кушкан иде анасы, Ярмөхәммәтнең кулы тияр-тимәс бабасы йөзенә кагылды. Кагылды да Ярмөхәммәт имәнсенеп китте. Төн эчендә мәетнең яңак сакалы үсеп чыккан иде. Элек Ярмөхәммәт шушы төртмә сакалга уч төбен ышкып шаяра иде. Көзгә-кышкы салкыннарда ул бабасы куенына кереп бөгәрләнеп ята иде. Айдаш картны ләхеткә куеп, имән такталар белән каплаганнарын игътибар белән карап торды Ярмөхәммәт. Ләхетне бик яхшылап, ышанычлы итеп каплаганнан соң, агайлар берәм-берәм кабердән сикереп чыктылар. Картны җирләргә килгән авылның ир-заты, әле кичәле бүгенле генә сугыштан кайткан абзыйлар бер ымтынуда каберне күмеп тә куйдылар. Нигә шулай ашыгалар икән алар, дип уйлады Ярмөхәммәт. Әйтерсең лә Айдаш карт кабердән чыгарга гаугалаша. Бәлки шулай кирәктер. Үлгән кешене тизрәк җир куенына тапшыру хәерлерәктер. Еллар узгач, Ярмөхәммәт үз гомерендә бик күп тапкыр җиназа җирләгәнне күрер. Күргән сайын ул нәкъ бүгенгедәй тагын уйлар. Нигә шулай ашыгалар икән кешеләр? Кулларына көрәк тоткан таза-таза ир-җегетләр бер-берсе белән ярыша-ярыша кабергә туфрак ишә. Әйтерсең лә алар бу ярышта зур күрсәткечләргә ирешеп, беренче яки икенче урынны алырга җыена. Бу бәлки мәрхүмнең якыннары алдында яхшатланудыр. Янәсе күрегез, менә ничек тырышмыйм, мәетне ничек оста күмәм. Айдаш картның якын туганнары юк. Исәннәрдән аның иң кадерле кешесе оныгы Ярмөхәммәт кенә. Сабый алдында кемгә кирәк яхшатлану?
Җеназачылар эшне тиз тотты. Кабер балчыгын матурлап иеп, баш очына яңа гына кисеп алынган тупыл агачы утырттылар. Көрәкләрен иң башына салып, агайлар тарала да башлады. Бишәр, унбишәр тиен гүр сәдакасы эләктергән малай шалай да зираттан чыкты. Мулла абзый гына бер ялгызы кабернең баш очына чүмәшеп калды. Ул сөаль фәрештәләренә ничек җавап бирергә икәнлеген Айдаш бабага әйтеп торыр өчен шулай утыра. Зират капкасы янында Ярмөхәммәтне Галимхан белән Рәүф көтеп тора иде. «Барыгыз, сез кайта торыгыз», – диде Ярмөхәммәт. «Мин Мулла абзыйны көтәм әле». «Нигә кирәк сиңа Мулла абзый?» дип төпченеп тормадылар малайлар. Учларындагы җып-җылы бакыр акчаларын кысып, авылга таба йөгерделәр. Ялганлады Ярмөхәммәт. Мулла абзыйны көтмилә ул. Ярмөхәммәт тиз генә зират капкасыннан эчкә узды. Мулла абзый ашыкмыйча гына кайтып килә иде. Ярмөхәммәт якындагы чардуган артына пысты. Мулла абзый чардуганны узып китте, зират капкасын яхшылап бикләде дә авылга таба атлады. Пыскан урыныннан чыгып, Ярмөхәммәт туп-туры бабасы кабер янына килде. Җеназачылар кабердән 40 адым китү белән сөаль фәрештәләре гүргә кереп, гүр иясеннән сорау алачак. Ярмөхәммәт шул сорау алганны ишетергә дип качып калды. Ул тынын кысып, колагын кабер туфрагына куйды. Агачлар өстеннән җил исеп узды. Зират печәне арасындагы чикерткәләрнең колак тондыргыч чырлаулары белән исеп киткән җилдән соң лепердәшкән яфраклар тавышы гына калды зиратта. Тагын җил исеп куйды. Бүрек хәтле генә җил адашып аска килеп төште дә, Халид бабай сирененнән бер көлтә ис алып килеп, Ярмөхәммәтнең чыраена сылады. Ярмөхәммәт бер мәлгә тын да ала алмый торды. Куе, тыгыз сирин исе бияләй-бияләй кисәкләр булып, бугазларга, үпкәләргә кереп тулды. Шушы ис, сирин исе Ярмөхәммәткә гомере буена бабасының үлгәнен искә төшереп торыр. Гомер буе Ярмөхәммәт сирин исле хушбуйларны сөймәс булыр. Гомере буе Ярмөхәммәт аңында сирин исе белән үлем төшенчәсе янәшә йөрер. Җил узып киткәч, ул иркен сулыш алды да янә тынын кысты. Игътибарын җир астына төбәде. Урман кебек куе агачлар, зират агачлары арасында көндез дә куркыныч шомлы. Әллә шулай киеренке тыңлаганга, әллә колак чыңлавы шулаймы, Ярмөхәммәткә кабер эченнән тавыш ишетелгәндәй булды. «Тәңрең кем, Алла кылы Айдулла?» – дип сорый Нәңкир фәрештә. «Тәңрем бер Алла» дип әйтергә өйрәтә торган иде әнкәй. «Кем өммәтеннән, пигамбәрең кем, Алла кылы Айдулла?» – дип сорый Мөнкир фәрештә. «Мөхәммәд өммәтеннән мин, пигамбәрем Мөхәммәд Рәсулуллаһ» дияргә кирәк. «Динең кем? Кем динен тотасың?» – дип кычкырды Нәңкир. «Динем ислам» дип җавап бирә Айдаш карт. Агачлар шаулавы көчәйде. Чикерткәләр тынып калды. Сирин кибәнендә чәчәк тәлгәшләре салмак кына атына башлады. Ярмөхәммәтнең күңеленә шым иңде. Ул тар суҡмаҡ буйлап ҡапҡаға таба элдерде. Әйтерсең лә аның артыннан Нәңкир белән Мөнкир куа. Ҡойма аша нисек сикереп сыҡҡанын да сизмәде ул. Зират артта ҡалғас, тыҡрыҡ уртасына җиткәч кенә Ярмөхәммәт туҡтап артына боролдо. «Зерә ҡурыҡтым», – диде Ярмөхәммәт. «Чурт та юғанда, ҡолаҡҡа ғына ишетелгәндер ул». Ярмөхәммәт тибешерәк атлый башлады. Тыҡрыҡ башына җиткәндә, әпертиләр, әрекмәннәр арасыннан ике гәүдә ҡалыҡты. Бу Рәүф белән Галимхан иде. Ауыр чаҡта дусларының йәнәшәдә булыуына эштән генә сөйөндө Ярмөхәммәт. Бер сүз әйтми-нитми, ул дусларын узып китте. Рәүф белән Галимхан аның артыннан иярде. Рәүф бер яҡтан, Галимхан икенче яғыннан килеп, аның белән тигезләште. Бер кем бер сүз әйтмәде. Ни дисең инде мондый чаҡта? Аларның шулай сүзсез атлауы Ярмөхәммәткә ошый. Юата башласалар түзмәс иде, җылап җибәрер иде. Оло ҡайға төшкән Ярмөхәммәтне ике яҡтан тотоп торучы ике бағана кебек иде Рәүф белән Галимхан. Тыҡрыҡ буйлап малайлар түгел, гүя хәсрәт басҡан, донъяның төшөсөнә ҡарағанда әшесен күберәк татыған 3 ир атлы иде. Ҡапҡа төбөнә ҡайтып җиткәч, Ярмөхәммәт кереп китте. Ике дусты утырғышта ҡалды. «Ярмөхәммәт, озаҡ торма, чыҡ, без сине көтәбез, бергә көлтә бәйләшергә барырбыз» дип әйтергә теләгәннәрен ул яҡшы аңлады. Ләкин аның үҙ мәшәҡәтләре бар иде шул. Ул туп-туры мунча яғына атлады. Мунчаға җитәрәк 3 тапҡыр тамаҡ ҡырҙы. Мунча эшеннән җавап ишетелмәде. Йәшергән җиреннән ул тартмасчыҡны алды,
Абага чәчәген ул ике дустына күрсәтергә җыенган иде. Ипләп кенә ул тартмачыкны ачты. Тартма эчендә үлән сабагы гына күренде. Ярмөхәммәт сабакны әйләндерде. Сабакның аскы ягында ниндидер ямьсез бер корт бөгәрләнеп ята иде. Ул аны караңгы мунчага алып керде. Әлеге кортның койрык өлеше матур ут булып җемелди башлады. Ярмөхәммәт шунда гына аңлады. Абага чәчәге яктырткыч коңгыз икән ләбаса. Ут койрык исемле бөҗәк белән ул әнә шулай танышты. Кинәт аның күңеле тулды. Ул тыела алмыйча җылап җибәрде. Озак чыкмый торгач, Рәүф белән Галимхан ишек алдына узды. Алар ачык ишектән мунчага кермәк булганнар иде. Мунча эченнән Ярмөхәммәтнең үксегән тавышын ишетеп, нишләргә белмичә аптырап тордылар да, ипләп кенә кире борылдылар. Җыласын әйдә. Ялгызы гына иркенләп җыласын. Тилчә Типун. Ул Тилчәне Ярмөхәммәт бик яхшы хәтерли. Сугыш якларыннан күченүчеләрнең әйберләрен олаулар белән кәнсәләр ишеге төбенә алып кайттылар. Эвакуированныйларны карарга бөтен авыл җыелды. Күчеп килгәннәр өйләргә урнаштырганны сабыр гына көтеп утыра. Тилчәле бер агай дыңгычлап тутырылган чумаданын биштәрен кәнсәләргә ташый башлады. Шундый җитез ташый, аның чулак икәнен беркем дә сизмәде ул чагында. Үзе алак-ялак карана, җыелган кешеләр талар дип уйлый сыман. Авыл кешеләре күченүчеләр янына кызык карарга түгел, үз күзләре белән сугыш күргән бичараларны өйләренә алып кайтырга дип килгән. Мәрдәхан абзый эшне тиз тотты. Нәрсәдәндер куркып, өннәре алынган карт-коры, бала-чагалар, хатын-кызлар янына килеп, ул: "Сез менә бу хатын белән китәрсез. Сезне менә бу карчык үзенә алыр", дип урысчалатып аңлатып чыкты. Килгәннәрнең әйберләрен кул арбасына тиеп, артларыннан 2-3 хатын ияртеп, кешеләр таралды. Бер-ике көннән соң ияләшеп өлгергәч, Зәйтүнә түти марҗалардан сораган. "Нигә алай бик курыккан идегез?" дигән. Марҗалар бер-берсен бүлдерә-бүлдерә сөйләп биргәннәр. Татарлар алар кеше ашаучылар, мөселман булмаган халыкларның канын эчүчеләр, бигрәк тә яшь балаларның канын яратып эчәләр икән дип уйлаганнар алар. Безгә татарлар йонлы, мөгезле, 2 койрыклы була дип сөйләгәннәр иде. Монысын үсмер кыз әйткән. Бу сүзләрне шаяруга алып Зәйтүнә түти: "Йонлысын йонлы инде ул безнең ирләр. Шулай да мөгез белән койрык кәҗәдә генә була", дигән. Кәнсәләр төбеннән хатын-кыз таралып беткәч тә, теге Тилчә урыс әйберләре өстеннән кузгалмады. "А вы чего тут сидите?" диде Мәрдәхан абзый. "Әнә сезне фатирга алып баручы җегет. Сез аларга урнашырсыз. Йортлары әйбәт, киң." Мәрдәхан абзый Ярмөхәммәткә ымлады. "Әйберләрен төяш", диде. Ярмөхәммәт силсәвиттәге әйберләрне алырга дип үрелгән иде, урыс аны читкә этеп: "Не трогай", диде. Ярмөхәммәт аны шул көннән үк сөйми башлады. Соңрак билгеле булды, чакырылмаган бу кунак малайлы, ирле йортка төшәргә теләмәгән. Анысының да бер сере бар икән, алып килгән байлыгына кул сузарлар дип курыккан икән ул. "Мине ялгыз карчык, ялгыз хатын янына кертегез", диде ул. Авыл ичендәге иң кыры йортта торучы Мәфтуха әби турына җиткәч, чакырылмаган кунак кычкыра башлады. "Да меня тут ограбят! На окраине хата мне не гоже!" Сандыклар, капчыклар төялгән арбаны тартып, Ярмөхәммәт янә силсәвиткә төшеп китте. Алар төшкәндә кәнсәләрдә беркем дә юк иде инде. Мәрдәхан абый каядыр киткән, кая икәнен беркем дә белми. Тилчәле агай сандыкларын тагын кәнсәләргә ташытты. Ташылып беткәч, әйберләре өстенә менеп утырды. Әйтерсең лә, менә-менә аны таларга киләчәкләр. Үзе борын астыннан гына кемнедер сүгә, мыгырдана. Урысча яхшы аңламаса да, Ярмөхәммәт аның кыяфәтеннән үк сизде.
Ул татарларны каргый иде. Ярмөхәммәт нишләргә белмичә бу ризасыз абый янында байтак торды. Урманга коры чыбыкка менәсе урында моның мыгырдаганын тыңлап тор инде. Урысча белсә әйтер иде. Эшем бар, мин сине саклап утыра алмыйм дияр иде. Шулай да эш озакка сузылгач, Ярмөхәммәт: «Я пошел!» дип аягүрә басты. «Нет, не пошел!» диде килмешәк. «Придет ваш голова, ты мои вещи отвезешь куда гоже, тогда уйдешь». Башкалары кеше төсле, монысы нигә бик җимерек кашлысың боларның? Кире беткән нәмәстә, диде Ярмөхәммәт. «Ладно, ладно, варчатта», дип куйды килмешәк. Кире беткән бу агайның фатир сайлап янә кәнсәләргә төшеп утыруы бөтен авылга таралды ахрысы. Әле генә фатирга урнашкан яшь кенә бер апа килеп керде. Ярмөхәммәт бу кызны баяу хәтерләп калган иде. Ягымлы, матур сыман тоелган иде аңа бу кыз. Ул ялгышмаган икән. Кыз гаҗәп сылу иде. «Ты чего сидишь? Все устроились. А ты чего морочишь людям голову, а?» диде кыз. «Я сам знаю», диде килмешәк урыс. «У меня товар, а они меня обкрадут в крайней хате». «Типун тебе на язык», диде кыз. «Иди, не морочь голову. Им работать надо. Для фронта хлеб убрать. А ты вот его задерживаешь». Ярмөхәммәт кызның карашын үзендә тойды. Булса да булыр икән ягымлылык. Тагын бераз торсын иде, китмәсен иде бу кыз. Ләкин кыз кире беткән килмешәккә тагын нидер әйтте дә чыгып китте. «Типун, типун тебе самой в какие-то места», дип мыгырдап калды килмешәк. Менә шул көннән үк аның исеме Тилчә Типун булып китте. Мәрдәхан абзый кич кырынгына килеп, бу кире беткән килмешәкне мәчет ишек алдындагы Габдулла белән Әшрәф бикәләргә урнаштырды. Икенче көнне Фагыйлә апа бөтен балаларны башак җыярга алып китте. Барысы да Фәрдиягә карый. Кызлар чышым-пышын килә, малайлар да әтешә-төртешә Фәрдия ягына ымкага. «Сәгате бар. Фәрдия беләгенә сәгать таккан» дигән сүзләр ишетелә башлагач, Ярмөхәммәт игътибар итте. Кызлардан чак кына читтәрәк Фәрдия бара. Ни өчендер ул сул кулын ныграк болгый. Өлкән яшьтәге хатын кебек бармакларын тырпайтып, беләген уйнатып, канчыклабрак атлый. Кулына бәйләнгән сәгате йылкылдап ала. Матур. Фәрдиянең йомры беләгендәге сәгать балаларның игътибарын үзенә тарта. Зәңгәр каешлы сәгать матурмы, әллә Фәрдиянең беләге матурмы? Белгән юк. Шулай да, ни булса да, Фәрдиянең бу кыланышы үзенә бик килешеп тора тагын. «Каян алдың, малай?» дип сорый кызлар. Председатель Сабир кызы Фәрдиянең кул сәгате тагып башак җыярга баруы әллә ни сәер хәл түгелен. Атасы авыл башлыгы булса да, Фәрдия эштән калмый, бергә йөри. Кичкенә матур сәгать аңа каян килгән? Атасы бу арада районга да, шәһәргә дә бармады югыйсә, менә мәсьәлә кайда. Атыры бу серле мәсьәләдә ачыкланды. «Тилчә Типуннан», диде Фәрдия. Шуннан соң кул сәгате Рәсүл беләгендә дә, Вакыйфныкында да ялтырый башлады. Бер чүлмәк сөт биреп, бөтен бала сәгатьле булды. Сыйыры булмаганнар бер чиләк бәрәңгегә, 2 йомарлам орлыклы төшкә, 1 дистә күкәйгә Типуннан сәгать алып бәйли. Ләкин шунысы гына хәзер әдәм көлкесе кебек. Ул сәгатьләрнең берсе дә йөрми иде. Эче буш, телләре, саннары ялтыравыклы кәгазьгә буяп кына ясалган юри сәгатьләр иде ул. Факиһә әнисеннән: «Әйдә, әнкәй, Ярмөхәммәт белән миңа да сәгать алыйк», диде. «Нәрсә биреп алырбыз икән соң ул сәгатьне, кызым?» диде Хурлыгаян. «Кәҗә сөтенә?» диде Факиһә. «3 көн эчми торсак, 1 чүлмәк булыр». «Сөтсез торып булмас бит, балалар», диде Хурлыгаян. «Яшь бәрәңгегә алсак кына инде. Икегезгә 1 сәгать җитәр, алмашлап тагарсыз». Ярмөхәммәтнең дә сәгать тагып йөрисе килә иде. Баштарак бу теләк бик көчле булды. Сәгатьне кыйбат бәягә, ашый торган әйберләргә сатып аласы булгач, аның гайрәте чикте. Хәзер бөтенесе дә сәгать тагып йөри, кызыгы юк. «Һей!» диде Ярмөхәммәт. «Йөрми торган ясалма сәгать бит ул. Юри сәгать кенә. Уенчык сәгать. Нигә кирәге бар аның?» Әнисе бу сүзләрне ишеткәч бик сөенде. 1 чүлмәк кәҗә сөте белән 1 чиләк бәрәңгенең янда калуына түгел, Ярмөхәммәтнең эшне төптән, олыларча уйлавына сөенә иде ана. Каралты кура, йорт-җирнең төпле хуҗасы Ярмөхәммәт буласына сөенә ул. Шулай итеп, сәгать алынмый калды.
Тилчә Типун уенчык сәгать сатып тамак туйдыра, байлык җыя. Товарлары үтми башласа, күрше-тирә авылларга барып сата. Сәяхәтеннән кайткач, алар Сабир белән бәйрәм итә. Ялган сәгатьләре беткәч, нишләр икән бу Тилчә Типун, дигән иде Айдаш карт. Аннан соң үз соравына үзе җавап та кайтарды. Җаен табар ул, төшеп калмас. Айдаш картны әүлия диярсең, валлаһи. Әллә әйткәне фәрештәнең амин дигән вакытына туры килде. Сәгать сәүдәсеннән соң Тилчә Типун энә сата башлады. Машина энәсе, кул энәсе, камыт энәләре. Бер энәгә 3 кадак май сорый Типун. Алсагыз аласыз, алмасагыз дело хозяйские, ди шулак сәүдәгәр. Вәт син агай, ди Айдаш карт тел шартлатып. Эше тулы хәйлә икән бу Тилчәнең. Өстенә бомба яуып торганда, энә җыеп сәгать тутырып йөримеш, Күченеп килгәннәр сөйләгән. Шәһәрне тупка тота башлагач, бөтен кибетләрне ташлаганнар. Кибетләр, складлар ачык калган. Өстән немец очкычлары бомба куя, кешеләр бер тиенчек алырга да өлгермичә чигенә башлый. Типун ачык кибетләргә кереп, тылда сатарга товар җыя. Энә белән уенчык сәгать сандыкка күп керә. Күтәрергә дә авыр түгел, кыйбат сатарга да була. Сәгать күрмәгән бер катлы татар халкын алдап ятарга җитә. Бер тапкыр Ярмөхәммәт Әшрәф бикә әбиләргә йомыш белән барган иде, укытучы Валия тавышын ишетте. Ярмөхәммәт белән Әшрәф бикә әби бүлмәчтә иде. Валия олы якка кереп Типунга дәште. Михаил Васильевич, товарищ Ковальчук, сез спекуляциягызны туктатасызмы, юкмы? Юкса мин сезнең бу эшегезне органнарга хәбәр итәчәкмен. Собака ты легавая, дип кычкырды Типун. Әшрәф бикә әби, их, ходаем, дип калтырап төште. Бер хәл эшләмәсә генә ярар иде. Синең ни эшең бар? Мин малымны сатам. Не твое собачье дело, мадам Галай. Ничек оят түгел сезгә, Ковальчук, дип ачы нәфрәт белән әйтте Валия. Аларның аталары, ирләре, уллары синең җирең өчен, Украина өчен сугыша, үлемгә бара, кан кыя, гарипләнеп кайта. Син фронтовик семьяларын талап, аларның хәләл икмәген ашап ятасың, уятсыз. Убирайся вон, дип өстәлгә сукты Типун. На что тебе сдалась эта татарва? Чего ты за них горюй, Валя, Убирайся вон, дип өстәлгә сукты Типун. На что тебе сдалась эта татарва? Чего ты за них горюй, Валя, Они люди, Ковальчук. Они воюют за нашу общую землю. И мне стыдно за тебя, стыдно. Они молчат. Они люди терпеливые. Но я знаю, что они о тебе думают. Вон ваш пьяница, ваш спекулянт, ваш бабник. Мысли этих тварей меня не оскорбляют. Валия чыгып китте. Типун. Ну и проваливай, дип сукранып калды. Шуннан соң Типун энәләрен ераграк авылларга барып сата башлады. Аның бу кыланышлары турында Валия район вәкилләренә әйткәләгән диләр. Шулай мәгълүм булса да, ни өчендер Тилчә Типунга кагылучы булмады. Инде менә быел энәләре беткәч, Тилчә Типун икешәр атна югалып тора да кайтып төшә. Ижауга барып кара борыч, такта чәй, сабын синька, тагын әллә ни нәрсәләр алып кайтып сатарга тотынды. Халыкның акчасы юк, бар булганын заемга биреп бетерә. Типун алып кайткан товарларын азыкка гына бирә. Бәрәңге, май, сөт, ярмага алыштыра. Бәйләнгән шәльяулыктан да, бияләй оектан да баш тартмый. Аннан соң шәһәргә алып барып, шул әйберләрне акчага әйләндерә. Сугыш якларыннан күчеп килгәннәр тиз арада үз кеше булып киттеләр. Теләгәннәре беренче елны ук татарча өйрәнеп бетте. Татарчага телләре ятмаган ике генә кеше калды авылда. Картын җирләгән Бабушка белән Тилчә Типун. Җигәрлеләр бар да эшкә чыга. Тилчә Типунны гына өйгә китерә алмадылар. Үзенекеләр әйтмешли, гурбатый булып калды инде ул. Фронттан яраланып кайтканнар да җае чыккан саен эшләп ашарга кирәклеген исенә төшерә торды. Булмады. Тилчә Типун әллә нидә бер эшкә чыккан була да, авырыйм дип кайтып китә. Кәҗә тәкәседәй ындыр артлатып, тыл солдаткалар бакчасын таптырга бер дә авырмый дисәләр дә, спекуляциягә йөргәндә бер дә чирләми дип карасалар да, Тилчә Типун барыбер үзенчә яшәде. Председатель Сабир белән әшнәләште Тилчә Типун. Әллә ничек серләре килешә шул ике кешенең. Белмәссең, бер карасаң, алар шүнниктә эчеп ята, урманга барганнар күреп кайта. Икенче карасаң, икешәр көн югалып, Крәшин авылында көмешкә чимерәләр икән, күрше авыллар сөйли.
Тилчә типун төшеп калганнардан түгел, ди торган иде Айдаш баба. Кандалага охшаган ул. Ярмөхәммәт элек бу сүзләргә игътибар итмәгән иде. Менә бүген аңлады ул бабасының тел төбен. Тилчә типунны авыл халкы баштан ук сөймәде. Була шундый кешеләр. Үзләре яман да түгел кебек. Бүтәннәргә яхшылык эшләргә атлыгып кына торалар. Ләкин ни өчендер шундый төче кешеләрне үз итеп булмый. Ярдәмчел булсалар да, андыйлар белән ныклап дуслашырга теләмиләр. Тилчә типунда авылга килеп төшү белән кара сагыштагы кешеләргә җиңеллек китерергә теләп, хәл-әхвәлләр сораштырып, кайгы килгән кешеләрнең кайгысын уртаклашкан булып, ах итеп, вах итеп йөри башлады. Кайбер кешеләр аның бу ахвахларын чын күңелдән кайгырышу, эчкерсез теләктәшлек дип уйлады. Тора-бара халык сизенде ки, Тилчә типунның күңеле яхшыда түгел. Авыр сугыш вакыты, бөтен кеше эштә, карты-корысы, баласы-чагасы, сугыштан качып килгәннәр дә сәнәк көрәк тотып эшкә чыга, типун гына эшләргә теләми. Кышкы кичләрдә өйдән өйгә кереп, хәл сораштырган булып, Тилчә типун тамак туйдыра башлады. Үзләре ач булса да, өйгә килеп кергәнне һәр вакыт табынга дәшәләр. Мәгънәле кеше ач булса да чыгып китә. Юк, рәхмәт, әле генә табын яныннан дигән була. Әрсезрәге бик кыстасалар ашарга утыра. Тилчә типун табынга аш килсә, кусаң да чыкмаячак. Башта ул күзәтеп йөри. Кемнең морҗасыннан төтен чыгудан туктый, бераздан Тилчә типун шул йортка керә. Аллага тапшырып җитешегез, балалар, дигәндә генә ишектә типун басып торыр. Хо, здравствуйте, здравствуйте, какие харни, хлопцы, дип балаларның башларыннан сыйпый. Йортта сәгать булса, сәгатьне мактый башлый, фоторәсемнәр күрсә, кирәксә кирәкмәсә дә, бу кем, монысы кайда дип сораштырган була. Халык аның бу төчелеген өнәми инде. Шулай да әдәп саклау йөзеннән һаман табынга дәшкән була. Эшкә йөрмәгәненә авыл түрәләре аңа сүз әйтми. Янәсе, ул читтән килгән, аңа безнең катыш юк. Ә урыс теле укытучысы Валия бер көнне типунны урамда туктатты да: "Уятсыз син, Михаил Васильевич. Бөтен кеше басуда, ә син кемнең морҗасыннан төтен чыкканын сагалап йөрисең", дип бик каты ачуланды. Ә Тилчәнең моңа әллә ни исе китмәде шикелле. "Мин инвалид, мин гарип. Мин сугышта гарипләнгән кеше. Бәйләнмә миңа. Минем справкам бар. Справкасыз да гариплегемне күреп торасыз. Аллага шөкер", дип Тилчә типун сул кулын Валиягә сузды да болгый башлады. Тилчә типунның сул кулы гарип икәнен һәркем белә. Имеш, Тилчә типун үз кулына үзе аткан икән дигән хәбәр дә таралган иде авылда. Ике аягында өздереп кайткан Шәяхмәт абзый әйтә: "Дезертир ул Тилчә", ди. Ядрә аның сул кулының уч төбенә кергән, кул сыртыннан чыккан. Капитальне үзе аткан. Ә нигә уң кулы яраланмаган, ә? Уң кул иң кирәк кул. Сулагай булса, ядрә уң кулга керер иде. Тилчәнең баш бармагы да исән, балта сабы тотала, чалгы тотала. Үзенә кирәктә бөтен нәрсәне тота ул Тилчә. Кулым гарип дип тормый, солдаткаларны хәтәр тота бит. Яхшылап урында тикшермәгәннәр аны. Тикшерсәң белеп була. Дошман ядрәсе кергәнме кулга, әллә үзебезнекеме? Допустим, нигә ядрә уч төбенә тигән, ә? Кеше сдаюсь дип кул күтәргән, я булмаса, окоптан кулын тыгып, "Мә, атыгыз", дип немец снайперына күрсәтеп яткан. Капитальне шулай булырга тиеш. Ул сатлыкларны күп дөмөктөрдем мин партизанда йөргәндә. Бу сүзләр Тилчә типунга да барып иреште ахрысы. Ул бер-ике көн печән әйләндерешергә чыккан булды. Әбәт вакытында үз тирәсенә хатын-кызларны, бала-чаганы җыеп, сугышта күрсәткән батырлыклары турында сөйләп, шуларны раслый торган кагазьләр күрсәтеп, бер катлыларны сүзләренә ышандырып бетерде кебек. Шуннан соң ул пинжәк якасына бер-ике медаль дә тагып йөри торган булып китте. Тора-бара Тилчәнең гарип кулы онытылды. Аның бу шикле ярасы турында сүз кузгатучы булмады. Шәяхмәт абзый ике аягының да сөякләре бозыла башлап дөнья куйды. Тилчә типун Шәяхмәт абзыйны җирләгәч, әллә ничек дәртләнеп киткәндәй булды. Мәрхүмнең исеме чыккан саен: "Вот харни адам булды покойный Шәяхмәт. Герой был. Жаль, озак тора алмады. Царство ему небесное. Харни яхшы адам булды", дип кайгыргандай итенә иде. Шулай каравыл өендә сөйләшеп утырганнан соң, Айдаш карт белән Ярмөхәммәт кайтырга кузгалды. "Бабай", диде Ярмөхәммәт юлда кайтканда, "Тилчә типун чыннан да үз кулына үзе атканмы?"
Эй, улым, диде карт. Хәзер кем белсен инде аны? Бәлки чыннан да немец ядрәседер. Ярмөхәммәт бабасының тавышында икеләнү сизде. Бабай ул белә. Тилшәнең уч төбенә карау белән беләчәк. Күз карашыннан ук кешенең дөрес, ялган сөйләгәнен ул белә. Ләкин ни өчендер Айдаш баба сүзне икенчегә борды. Вали апаң кергән ие. Син ат сакларга киткәч. Көзен сабакка йөрергә тиеш. Минем сыйныфка ди. Сабыйлар. Укытучы Валия өйдән өйгә, урамнан урамга йөреп, укырга керәсе балаларның ата-аналары белән сөйләшеп йөрергә мәҗбүр иде. Күп аналар балаларын мәктәпкә җибәрми. Ир-ат юк, өй тирәсендәге эшләр, колхоз мәшәкатьләре балалар, үсмерләр җилкәсендә. Тормышны алып барырга кирәк. Бала колхозда эшләсә ичмасам, тамак хакы булыр, печән утын әзерләшер дип, Валия килеп кергәч, хурлыгаян да. Ярмөхәммәт быел сабакка йөри алмас инде. Кем, Валия? Дигән иде, аны Айдаш бабай кырт кисте. Үзем исән чакта балалар мәктәпкә йөрер, килен, дип агыйдән кычкырды. Шулай итеп, Ярмөхәммәт укытучы Валия сыйныфына язылды. Атлы эштән айрыласы килмәсә дә, ул 1 сентябрьне зарыгып көтте. Анасы белән бабасы аңа 12 битле 2 дәфтәр, агач саплы ручка сатып алды. Бер мыскал шәмәхә кара буявын күргәч, Ярмөхәммәт елмайды. Саклап кына тотыгыз, балалар, диде ана. Факиһә белән уртак булыр. Һәр көн иртән уянгач, Ярмөхәммәт үзендә ниндидер үзгәреш сизә башлады. Әллә нинди куанышы бар сыман. Әллә нинди зур эшләр майтарасы килә, кешеләргә яхшылык эшләп, рәхмәтләрен аласы килә. Нигә шулай сөенәм соң, дип уйлады Ярмөхәммәт. Ләкин сәбәбен аңлата алмады. Бу турыда ул анасына сөйләгән иде, анасы үзенчә юрады. Атаңнан хәбәр булыр иншалла, яхшы хәбәр килер, диде. Бабасы Ярмөхәммәтне игътибар белән тыңлады да, аныгын беренче күргәндәй сөзеп, күзенә бакты, битен тикшереп карагандай итте. Алай икән алайса, диде дә тынып калды. Нәрсә, бабай, алайса, дип сорады онык. Яхшыга булсын, балам, яхшыга булсын, диде дә карт сүзне икенчегә борды. Бүген арышка төшәрбез биргән булса, яңа ипи урырга. Шуңадыр сөенешең. Анысы дөрес, бабай, диде Ярмөхәммәт. Шулай да каләм дәфтәрем булгангадыр ул. Дөресрәге, Ярмөхәммәт быел Валия сыйныфында укуына шатлана иде. Укытучы апасы урысчага өйрәтә, бер сөенеш. Валия ягымлы, матур, 2 сөенеш. Көн сайын күреп тору бәхет түгелмени? 3 сөенеш. Иртәнге сөенешне шулай юрады ул. Ә шул тәүлекнең төнендә Айдаш баба дөнья белән бәхилләште. Бабасын җирләгәннән соң Ярмөхәммәт бик нык үзгәрде. 10 яшәр сабыйга өлкәннәрнең җитди төсе иңде. Ярмөхәммәт бик иртә олыгайды. Каралты-курада бердән-бер ир-ат ул, Ярмөхәммәт. Чыршу килеп уйнаучы балалар янына ул сирәк бара. Хәзер аның уйнарга вакыты да, теләге дә юк шикелле. Кара таңнан колхоз эшенә китә. Кичкырын йорт абзарда, каралты-курада эшнең бетәсе юк. Мәшәкатьләрнең чуты-кырые күренми. Гомер буе ул авыр эштә булачак. Авылда яшәүченең тәкъдире шундый. Шулар өстенә кайгы басты баланы. Ул бабасын сагына. Юк, сагынмый. Үлгән кешене сагынып булмый. Исән кешене генә сагыналар. Сәер нәрсә? Ярмөхәммәт бабасын юксына. Әтисен ул сагына, бабасын юксына. Әллә ничек сәер халәттә яши башлады Ярмөхәммәт. Бабасының әнә шулай кинәт вафат булуы аның зиһененә сыеша алмый. Ничек инде шулай була ул? Таза сау кеше үлсен дә китсен. Дөрес, Айдаш карт әйтмешли, кеше мәңгегә килмәгән бу фани дөньяга.
Шулай да иң якын кешеңнең үлемен акыл да, күңел дә кабул итә алмый. Бабасы ясаган чабаталарны күреп, бабасының түбәтәенә карап, бабасының кулы тигән һәммә әйберне тотып, Ярмөхәммәт сәер хисләр кичерде. Айдаш баба дөньяда юк, ә ул эшләгән әйберләр күз алдында. Айдаш бабаның дөньяда яшәп киткәнлеген исбат итүче эзләр атлаган саен Айдаш бабаның рухы, аның кылган игелекләренең билгесе булып әйберләр, кешеләр очрап тора. Чишмәгә барсаң, Айдаш баба искә төшә. Чишмәләрне чистартып торучы Айдаш баба юк. Басу капкасының иннекләрендә Айдаш баба кулы. Маллар кереп-чыгып йөрергә иннек киртә, ә кешеләргә аерым бәләкәй капка ясаучы Айдаш баба булды. Ярмөхәммәтнең кайгысын уртаклашырга теләп, Рәүф белән Галимхан күрше-тирә малайларын җыйды. Йөрмәсен ялгыз, уенга алыйк, бер кызык хәл сөйлик дигән нәтиҗәгә килеп, малайлар Ярмөхәммәтләр капкасы төбенә килде. Тавык чебеш кунаклагач, мал-туарны япкач, Ярмөхәммәт капка төбенә чыкты. Мал-туар дип инде Ярмөхәммәтләрнең бер баш кәҗәсе, 5-6 тавыгы, 4 бала казы бар инде. Шунысы да зур байлык. Ярмөхәммәт: «Нихәлләрдә, җегетләр?» дип кыска гына исәнләшеп, Рәүф белән янәшә утырды. Шул чак Рәсүл сөйли торган мәзәген яңадан башлады. «Малайлар, Ярмөхәммәт, яңалык бар. Марҗалар мунчага йөрми икән». Кемдер көләргә тотынды, кемдер тел шартлатып ботына чабып куйды. «Кит аннан булмаганны!» диде Рәүф. «Валлаһи, ипидер менә терә!» диде Рәсүл. «Әнә ышанмасагыз, Ислам Нурдан, Альберттан сорагыз». Бу яңалыкны Ярмөхәммәт көлтә бәйләүче хатыннардан да ишеткән иде инде. «Малакаем!» диде Сафия. «Алар гел тәһарәт алмый икән? Кеше әйткәч ышанмаган ием. Үзебезнекеләр комганга борылып та карамыйлар». «Дөрес икән шул», дип аның сүзен җипләде Зарифа. «Безнекеләр дә мунчага керми иде башта. Өйрәттек. Балаларын үзем җилтерәтеп алып бардым мунчага. Аналарын Гәззә белән алдалап алып кереп, юып чыгардык. Хәзер әнә үзләре ягып керә. Давай мунча алырга хәзер». «Безнең ике картны мунчага өйрәтеп булмады», диде Кифая. «Үзләренчә кыландылар. Саваптан коры калганбыздыр инде. Карты мәрхүм шул килеш тәһарәтсез үлеп китте. Әнә карчыгы көн саен зираттан кайтмый малакаем. Карале, ул яһүди кешесенең мәетен зиратка җирләргә ярый микәнни?» диде берсе. «Карты үлгәч, Сараби сельсәвиткә барды. Картымны мөселман зиратына җирләмәгез, лучше яндырыгыз, көлен үзем белән алып китәм, үзебезчә куйдырам дигәч, Мәрдәхан әйткән. Мәет яндырып йөрергә вакытта утын да юк дигән. Әнә, зиратка күмерләр дигән. Түлке картлар белән мулла белән согласовать итәргә кирәк дигән. Вакыты да шундый вакыт инде, ябрәй булса да зиаратның агачсыз башына җирләсеннәр, дигән мулла абзый. Бәбүшкәнең карты үлде бит әле, теге. Аның карчыгы бәбүшкә зираттан урын сораган. Карты үлгәч, Сараби сельсәвиткә барды. Картымны мөселман зиратына җирләмәгез, лучше яндырыгыз, көлен үзем белән алып китәм, үзебезчә куйдырам дигәч, Мәрдәхан әйткән. Мәет яндырып йөрергә вакыт та, утын да юк дигән. Әнә зиратка күмерләр дигән. Түлке картлар белән мулла белән согласовать итәргә кирәк дигән. Вакыты да шундый вакыт инде, ябрәй булса да зиратның агачсыз башына җирләсеннәр, дигән мулла абзый. Бәбүшкәнең карты үлде бит әле, теге. Аның карчыгы бәбүшкә зираттан урын сораган. Юк дигән мулла абзый, кафирне мөселман зиратына куярга ярамый дигән. Шуннан соң бәбүшкә: «Әнә бит, Моисеичне җирләргә рөхсәт иттең, әнигә минем картымны куйдыртмыйсың?» дип җыларга тотынган. «Моисеич бит ул яһүди, яһүдиләр алар сөннәтле» дигән мулла абзый. «Алайса картымны сөннәтләп җирләгез, түлке зинһар, җир өстендә калдырмагыз» дип ялынгач, мулла абзый рөхсәт иткән. Ату Хахулның мәетен сөннәтләргә туры килер иде. Әнә бит, силый бер зират кафирләргә. Кайда туып үскән дә кайларга килеп ятырга язган дигән. Ә безнекеләр бәгыркәйләр кайларда ята икән. Каберләре дә юктыр. Каберләре булса, ул каберләрне кем карар? Шаярып башланган сүз кайгыга килеп төртелде. Рәсүл һаман кызык сөйли, ә Ярмөхәммәт аны тыңламый.
Ул сугыш афаты турында уйлый. Илләрен ташлап килгән Беларус, Украин, Яһүди кешеләре, бичара картлар, хәлсез карчыклар килеп тулды авылларга. Әче бураннарда, салкын яңгырларда окопларда ятучыларны күз алларга тырыша ул. Аның зиһенендә газиз әткәсенең томанлы шәүләсе чамалана. Бабасыз да калды. Әтисе белән берәр хәл булса, Ярмөхәммәт нишләр? Аның уйлары әнә шулай бетерелә. Рәсүлдән соң Исламнур үз һөнәрен күрсәтергә булды. Ул оста итеп эт булып өрә. Эт булып өрүне Исламнур шул кадәр бирелеп башкара, муенын алга сузып, авызын эт чырайына охшатып, һавага төзи дә башта ырлап тора. Аннан каты тавыш белән өрә башлый. Читтән тыңлап торучылар бу тавышны этнекеннән һич аера алмас билләһи. Бүтән малайларга кызык, рәхәтләнеп көләләр. Исламнур ярсып өргәндә, бөтен авыл этләре аңа кушылды. Китте эт талашы. Ар яктагы этләр өрә, бир яктагы этләр өрә. Исламнур бераз туктап тора, аннан тагын өрә. Ул башлауга янә башка этләр кушыла. Исламнур кичек булып та, карт эт булып та яшьтәшләренең күңелен ачты. Ул муенын сузып, авызын айга төбәп улый башлады. Бусында Ярмөхәммәт тә түзмәде, йылмайды. Бигрәкләр онытылып, гел эт кыяфәтенә кереп улый. Кем белә? Ул чакта Исламнур аз гына булса да үзен эт тиресенә кергән кебек хис итә торгандыр ихтимал. Аты шул кадәр үк эттән айырып алгысыз итеп улый да, өрә дә алмас иде. Исламнур сузыбрак улый башлаган иде, каршы койма өстендә Зөбәйдә түтинең башы күренде. Пшал, имансыз, монда килеп уламасаң, беткәндер урын. Кемете ул шулай улый? Үз башына булгыры, тамагыңа таш кергере нәстә, дип кычкырды Зөбәйдә түти. Малайлар бер юлы йыгылды. Көлү шаукымы барысында буып алган иде. Ярмөхәммәт тә кычкырып көлүдән тыела алмады. Кычкырып та көләләр, гыжлый-гыжлый да көләләр, тешләрен ыржайтып, тавышсыз гына эчләрен тотып көлүчеләр дә бар. Исламнурның оста итеп улавы бер кызык булса, үз анасыннан шундый каты каргыш алуы тагын да кызыграк тоелды малайларга. Зөбәйдә түти чыннан да эт каргыйм дип уйлый бит. Бераздан эшне аңлагач, кыенсынды ахрысы. «Хей, син менә әле шулай жүләр сатасың», дип кычкырды ана. «Тиз бул, кирип йокла, иртәгә камылга барасың бар». Исламнур карусыз гына кирип китте. Башкаларны да кайсысының әбисе, кайсысының апасы йокларга чакырды. Югары эштә яшәүче Рәсүл бер кеме чакырмаса да үзе кайтып китте. Кузгалу белән ул җыр башлады. Аның тавышы матур, ар якларны, тауларны яңгырата. Яңа утырткан тупылларым сыңган каты давылда. Бер җылыймын, бер җырлыймын, китәм туган авылдан. Ярмөхәммәт янында Рәүф белән Галимхан гына калды. Алар сүзсез генә Рәсүлнең җырын тыңлый. Бу Сафуан абый җыры санала. Имеш шатланса да, кайгы килсә дә, ул гомере буе шушы җырны җырлаган. Сугышка киткәндә дә ул үз җырын җырлап китте. Сафуан абый утка да шул җыр белән керә, шул җыр белән үлә дә. Ие тулы кыз балалары белән Хәтимә апа тол калды. Сабыр, сүзсез кеше иде ул мәрхүм Сафуан абый. Шуңа күрә аның җыры үзәкләргә үтәрдәй сагышлы булгандыр. Сүз белән әйтә алмаганны моңы белән әйтергә тырышкандыр ул. Җыр ерагая барып әкренләп сүнде. Рәсүл кайтып җитте. Бу вакытта ихтимал Рәүф үзенең әтисе турында уйлагандыр. Атасы Хәбибрахман абзыйның үле хәбәре килгәнгә 3 елдан артты. Рәүф ул хәбәрне ялгыш дип уйлый. Менә бу хәбәрне юкка чыгарып, я хат, я булмаса, атасы үзе кайтып төшәр дип эчтән генә хыяллана Рәүф. Ул үзе бу турыда сөйләми, сөйләмәсә дә, моның шулай икәнен Ярмөхәммәт күңеле белән сизә. Галимхан да авыр көрсенеп куйды. Алар өчәү бергә җыелса, сүзнең һич кирәге калмый. Өчесе дә аз сүзле. Гел бергә йөргәч, бу өч күрше әллә ниләр турында сөйләшә торгандыр сыман. Сөйләшми алар. Әнә шулай тын утыруы аларга ошый. Авылның аргы башында әче итеп сызгырган тавыш ишетелде. Сызгыру артыннан гармун суздылар. Кемдер тамак киереп җыр башлады. Күзе аркасында фронтка алынмаган Нәдерша сызгыра. Гармунчысы сыңар аяк белән фронттан кайткан Габделман абый. Җырлаучысы да Нәдерша дип уйлады Ярмөхәммәт. Аның уйларын раслагандай Рәүф әйтеп куйды.
Югары оч уены таралды, диде. Аръяк уенлыгы ягыннан да кычкырып көлешкән, сызгырган авазлар ишетелде. Кызлар чыршу килә. Сугыштан кайткан берән-сәрән аксак-туксак, кулсыз чулаклар, җегет санында йөрүче яшүсмерләр кыз озата китте. «Безгә дә кереп ятырга вакыттыр, җегетләр», – дип Ярмөхәммәт урыныннан калыкты. «Тыныч йокы, тәмле төш, караватыңнан егылып төш», – диешеп, малайлар таралышты. Сабак. Көз җитте. Мәктәпкә йөрисе балалар шатланышып китап, дәфтәр, букча каләмнәрен хәстәрләп куйдылар. Факиһә дә әзер. Ярмөхәммәт тә букчасына бар мөлкәтен, 2 дәфтәр, 1 каләмен салды. Хурлыгаян балаларының алдан ук мәктәпкә җыйналуларын күз кырые белән генә күзәтеп йөрде. Үзе тыз-быз эш белән мәшгуль. Казларга, тавыкларга җим сибеп, казан астына ягып җибәрде, күп итеп чыра телеп, кучкарга матурлап иде. Аннан соң 2 баласын сәкегә утыртты. Балалар сагаеп, әнкәй нәрсәдер әйтергә җыена ахрысы дигәндәй, сабыр гына көтеп утыра бирделәр. «Улым», – диде ана, – «укырга алгысап торуың бик әйбәт тә бит. Икегез дә укысагыз, ничек көн күрербез икән? Ярмөхәммәт, син бит бөтен таянычым, син йортның бердән-бер ир-аты. Ат белән эшләвең дә бик әйбәт иде, барый белән мөҗип». Хурлыгаян укуларын ташлап, чынлыгы белән колхоз эшенә йөрүче малайларны санап китте. «Ярар, әнкәй», – диде Ярмөхәммәт. «Синеңчә булсын, алайса». Ярмөхәммәт әле генә кадерләп хәстәрләгән букчасыннан дәфтәрен, каләмен, кара савытын алып апасына әйтте. «Мә, сиңа булыр, апа», – диде. Ярмөхәммәтнең кыяфәте бабасын җирләгән көндәге кебек буйык, сагышлы иде. Мәктәпкә йөрү хыялы җимерелүдән ул бөкшәеп төшкән сыман булды. Улының сагышын күреп, Хурлыгаянның бәгыре өзелә язды. Ятимлек сөрөме сарган улын кочаклап җылар иде. «Минем дә сине укытасым бик килә, улым». Ананың тавышы калтыранып китте. Җылап җибәрмәс өчен ул туктап калды. Күз яшьләре белән тамагындагы әче төерне йотып, ул янә әйтте. «Ярар, булмаса, ачка үлмәбез». Бригадир Хәсәнша абзый атны Нәдершага тапшырырга кушты. Икенче көнне иртүк әнисе кәҗә саварга торганда Ярмөхәммәт тә уянды. Сикереп торып юынганчы ук Бахбайны, Рикәкәне алып кайтырга кирәк дип уйлады малай. Шул чак капка келәсе шалтырады. Ат пышкырганы ишетелде. Ишек алдында Нәдерша тавышы яңгырады. «Исәнме, Хурлыгаян түти?» «Әйбәт кенә әле, Нәдерша», – диде әнисе. Ярмөхәммәт атылып ишек алдына чыкты. Шунда гына ул Рикәкәне үзеннән алып, Нәдершага биргәннәрен исенә төшерде. Бүгенге көннән ул ат җигүче егет түгел, сабакка йөрүче малай. Яшь хуҗасы Ярмөхәммәтне күргәч, ат ишетелер-ишетелмәс кенә кешнәп куйды. Кешнәү түгел, ыңгырашу иде бу. Бу кешнәүне Ярмөхәммәт үзенчә аңлады. «Нигә син мине чит кешегә бирдең, нигә үзең җикмисең?» дигән мәгънә бар иде бу ыңгырашуда. «Таныйсыңмы хуҗаңны?» – диде Нәдерша. «Танысаң, танымасаң да, хәзер ул сиңа хуҗа түгел инде. Синең хуҗаң хәзер мин, Бахбай», – дип сөйләнә-сөйләнә Нәдерша ат җигә башлады. Хурлыгаян көндәге Рикәкәгә аз-маз калдык-постык көрпә болгатылган җылы су эчерде. Хурлыгаянның өйдән ләгән күтәреп чыкканын күргәч, ат тагын кешнәгәндәй итте. «Кая, җигәнен чыгар», – диде Нәдерша. «Җигәнен бирмим, Нәдерша абый», – диде Ярмөхәммәт. Ул бабай төсе. Ярмөхәммәт дирбияләрне ишек алдына алып чыкты. Ләкин җиз тәңкәләр белән бизәлгән каеш йөгән зброй арасында юк иде. «Бирмим дисең инде алайса». «Бирмим, Нәдерша абый, ул җөгәнгә 100 ел. Айдаш бабаның атасы Гозәер баба җөгәне ул». «Ярар, бирмәсәң», – диде Нәдерша. «Кадалып кит шул иске мыскың белән». Ул шундук чалбар каешын салып,
Йөгән урынына борынчык ясап атка кигезде. Як-ягына сүз дилбегә бәйләде. Аптырамабыз анысы. Менә дигән җөгән бу, агайны. Нәдерша арбага сикереп менде. Аш капкаңны! Киттек! Дип кычкырды атның яңа хуҗасы. Бахбай күзен мөлдерәтеп Ярмөхәммәткә карады. Нигә син җикмисең бүген? Нигә чит кеше мине куалый дигәндә иде бу караш. Ярмөхәммәт атның ялын сыпыргалады, муенын шапылдатып сөйде. Кичер мине, малкай. Шулай туры килде инде, дип әйтү иде бу сыпырулар. Әйдә, сугышка китми ятың. Җегет белән кыздай авыр саубуллашасыз, диде яңа хуҗа. Нәдершаның тавышын ишетеп, Рикәкә ике колагын артка борып, дерт итеп тиресен калтыратты. Нәдершаның тупас тавышыннан атның тәне чымырдап куйды бугай. Ашыкма, Нәдерша абый, дип, Ярмөхәммәт аркалыкны тартып, камыт белән ат муены арасына куш бармак тыкты. Артык күтәргәнсең. Ярмөхәммәт аркалыкны бераз бушатты. Карап кына йөр инде, Нәдерша абый. Өйрәтмәсәнә, дип кычкырды Нәдерша. Ат күрмәгәнме? Бабаң гомере буе акыл сатты, хәзер сиңа калган өйрәтергә. Моңа каршы Ярмөхәммәт җавап кайтармады, дәшмичә генә капканы ачты. На, әйдә Бахбай, дип сызгырып кычкырды Нәдерша. Арба сыкранып кына кузгалды. Урамга чыккач, Нәдерша аяк үрә басып, дилбегәне баш очында булгап, әче итеп тагын бер сызгырды. Шалт итеп дилбегә очы белән атка сукты. На, әйдә, сагынасы. Бишара ат адымнарын тизләтте, юырткандай тиз-тиз атлап китте. Арба төбенә җәелгән такталарның дыңгырдавы, чәкүшкә калайларның чылтыравы, Нәдершаның ара-тирә сүгенүе Ярмөхәммәт күңелендә гомерлеккә уелып калыр. Олы капканы япканда да, юынганда да һич нәрсә күрмәде. Ул күнегелгәнгә генә һәр көн эшли торган эшләрне башкарды. Маңгай күзләре белән ул алдындагы нәрсәләрне күрсә дә, күңел күзе белән әллә кайларга карый. Аның күңеле ераклаша баручы бишара ат янында иде. Мәхлук хайван да күңеле белән сизә иде ахрысы. Карт айдаштан ул гомерлеккә аерылды. Ул үзен сөеп, иркәләп эшләткән яшь хуҗасы Ярмөхәммәттән дә мәңгегә киткәнлеген тоя. Ул мәгънәсез, тупас бер бәндә кулына эләккәнен дә белә иде. Ат карашыннан, моңсу гына керфек шапылдатуыннан, ыңгырашкандай шыпырт кына кешнәвеннән Ярмөхәммәтнең бәгырендә ниндидер бер ачыну, зәһәр катнаш бер әче хис яралды. Таланган бәгыренә чыдаша алмыйча, Ярмөхәммәт салкын мунчага кереп тын гына җылады. Ул үзе өчен генә җыламый иде. Ярмөхәммәт атасы Хисбулла өчен дә, бабасы Айдаш өчен дә, борынгы бабалары Гозайыр, Акбарыш, Шәмәй өчен дә җылый. Аларның төсе булган бердән-бер җан иясе Рикәкә өчен дә җылый. Әче сагыштан бераз бушангач, Ярмөхәммәт кап-кайнар башын салкын суга тыкты. Кат-кат юынып, корытып сөртенсә дә, аның кызарган күзләрен, шешенгән күз төпләрен анасы күрде. Сизде улының күңелендә ниләр барын. Балалар, диде ана шәйләп алганнан соң. Үзегезне үзегез карарсыз инде. Мин киндерчеләрдән калам. Сез сабакка соңламагыз. Укыгач, юньләп укырга кирәк. Сәкегә юган, чиста күлмәкләр куеп, хурлыгаен эшкә китте. Балигъ булмастан мөстәкыйльлеккә бик иртә кергән ике сабый тиз-тиз генә йорт эшләрен караштырдылар. Ярмөхәммәт казларны буага куды, тавыкларга җим сипте. Факиһә табак-савыт юды, тиз генә бәрәңгә чеп салкын суга салып куйды. Анысы әбәткә кайткач, җәһәт кенә пешереп ашар. Чиста күлмәкләр киеп, алар мәктәпкә китте. Бабай да, әнкәй дә мәктәпкә дими, сабакка ди. Нигә олылар укырга йөрүне сабакка йөрү икән, ә? Апасы Факиһәнең көтелмәгәндә шулай соравы Ярмөхәммәтне уйларыннан айырды. Чыннан да, ни өчен сабакка дип уйлады Ярмөхәммәт. Аннан соң үз алдына сөйләнгәндәй фикерли башлады. Сабак алырга, үрнәк алырга, яхшы укучыдан өйрәнергә, китап укып сабак алырга, гыйбрәт алырга, сабаксыз үсемлек булмый, сабаксыз кеше, буынсыз кеше. Алайса без гыйбрәткә барабыз, дип көлде Факиһә. Ярмөхәммәт аның көлүенә игътибар итмәде, ул әле һаман сөйләнеп уйлый иде. Сабак үсемлекнең терәге, умырткасы,
Белемсез кеше дә умырткасыз була бит. Сабакны элек кызлар абыстайдан, малайлар хәлфәдән алган. Ә безгә сабакны укытучылар бирә. Бабай әйттеме? Диде Факиһә. Юк, диде Ярмөхәммәт. Үзем шулай уйлыйм. Бер-бер ярамаган эш эшләсәң, бабай, матри бала, кабат сабак булсын ди торган иде. Синең башыңда әллә ниләр бар ярмый. Син укытучы булып китәрсең, билләһи. Балалар зиратты кырыгына борылды. Алардан алда да, артта да төркем-төркем берән-сәрән балалар сабакка бара. Аръяклар мәчет клуб тыкрыгыннан туры мәктәпкә килә. Түбән очлар зират юлыннан атлый. Югары очлар ындыр артлатып төшә, шаяралар, көләләр, төрткәләшеп алалар, куышып та китәләр. Рәсүлнең тавышы әллә каян яңгырый. Армия белән командовать итәмени? Үз очларын бер сафка тезгән. Раз, два белән балаларны мәктәпкә алып төшә. Бакча башына җиткәч, Факиһә белән Ярмөхәммәткә Рәүф, Галимхан, Исламнур, алар артыннан бер туганнар Әхнәф белән Кәримулла килеп кушылды. Безнең очтан барый белән Мөҗип юк, дип уйлады Ярмөхәммәт. Ул белә, алар икесе дә мәктәпкә йөрмәячәк. Икесе дә баш бала, калганнары бәләкәй. Икесенең дә аталары сугышта үлгән. Аларны аналары сабакка җибәрми. Хәер, алар үзләре дә бик атлыгып тормый бугай. Аларга эш булсын. Мәктәпкә йөрү бәхетеннән бер алар гына мәхрүм түгел авылда. Байтак. Алар инде колхоз эшендә. Исламнур ниндидер яңалык сөйли. Әхнәф букчасын күтәреп булгый. Факиһә арткарак калып кызларга кушылды. Ярмөхәммәт аларга игътибар бирми. Бәрәңге бакчалар артына җиткәч, мәктәп юлы зират капкасыннан сулга борыла. Ярмөхәммәт бабасын җирләгән көнне исенә төшерде. Зират ягыннан сирин исе ургылып килә сыман тоелды аңа. Әйтерсең лә һавага дыңгычлап сирин тутырганнар. Сирин инде әллә кайчан чәчәк койды. Исе зиратка сеңеп калган. Әллә инде үлем шәһәре зиратны күргәч, сирин исе килгәндәй булды. Әллә сирин исе килгәнгәме, ул бабасының үлеп яткан кыяфәтен күрде. Ярмөхәммәт мәктәп юлына борылды. Сирин исе бетте. Бакча киртәсе буена үскән карт алабута, карт кычытканлык арасыннан мәктәпкә бара торган сукмак уза. Сукмакның уң ягында такыр басу. Басу кырында зәңгәр чәчәк, һиндыбалар атынып утыра. Ярмөхәммәтнең карашы һиндыбада төртелеп туктады. Башка балалар чәчәкләргә игътибар ташламый. Ярмөхәммәт күзенә дә чәчәкләр чалыныр-чалынмас кына күренгәлиләр иде. Аның күзе, күңел күзе кинәт ачылып китте. Һәм Ярмөхәммәт алдында гаҗәеп матур дөнья пәйда булды. Чәчәкләр ап-ачык төскә керде. Күзгә күренеп алар балкый, яна башлады. Ничек? Ничек инде Ярмөхәммәт моңарчы бу гүзәл һиндыбаларны күрмәгән? Ничек күрмәскә мөмкин соң бу матурлыкны? Югыйсә, әнә бит, бар нәрсәләрдән дә ачык матур булып чәчәкләр генә нур сибә. Калган үсемлекләрдә барлык матдәләр дә артта, туманда, игътибардан еракта. Дөньяда чәчәк кенә кебек. Ярмөхәммәт дөньяны күрми дә, дөньяны ишетми дә. Ул бер чәчәкне, иң ачык төслесен сайлап шуңа текәлде. Яңа мөгъҗиза башланды. Җиһандагы барлык чәчәкләр дә игътибардан читтә калды. Бары тик бер генә чәчәк, Ярмөхәммәт сайлаган чәчәк кенә балкый. Ярмөхәммәт күз карашы белән чәчәк сутын эчә. Һиндыба чәчәге исә Ярмөхәммәтне үзенә суыра. Бу тартылыш шул кадәр куәтле иде ки, чәчәк Ярмөхәммәткә, Ярмөхәммәт чәчәк эченә керә башлады. Тыштагы вакыт туктап калды. Ярмөхәммәт чәчәк дөньясында пәйда булды. Зәңгәр су матурлыгы эченә килеп эләгүгә үк ул Алиһәне эзләргә тотынды. Ярмөхәммәтнең күзләре тышта калган иде. Ул Алиһәне тиз генә таба алмады. Шул мәлне үк челтерәп көлгән тавыш ишетелде. Бу Алиһә тавышы иде. Күзе зәңгәрлеккә күнеккәч, Ярмөхәммәт Алиһәне күрде. «Хи-хи, мин монда иш, синең каршыңда гына», диде Алиһә. «Исән саумы, Алиһә», диде Ярмөхәммәт. «Син мине каян беләсең?» диде Алиһә. «Бәрәкәт», диде Ярмөхәммәт. «Мин сине әллә кайчаннан бирле беләм бит». Шунда гына ул төшенде. Һәр һиндыбаның үз Алиһәсе аерым, бөтен Алиһәләр дә су тамчыларыдай бер-берсенә охшаш була икән.
Баштагы Алиһә мине көткәндер дә картаеп үлгәндер дип уйлады Ярмөхәммәт. Ник аптырадың, җегет? Диде Алиһә. Уз әйдә, уз. Кунак булырсың, диде. Алайса мин монда вакытлыча гына, дип уйлады Ярмөхәммәт. Кызык, бөтенләйгә калырга була микән чәчәк эчендә? Калырга мөмкин булса, азагы ни белән бетәр иде икән? Сыйлан син, җегетем, сыйлан, дип Алиһә каушап калган Ярмөхәммәтне кыстый башлады. Җегетем, диде, 10 яшьлек җегет була микәнни? Шулай да Алиһәнең җегетем дип әйтүе аңа бик тә ошады. Ул чыннан да үзен җегет итеп тоя башлады. Шулчак Алиһә Ярмөхәммәтнең баштагы уйларына җавап кайтарды. Чәчәк эчендә син, җегетем, рәхәтләнеп яши аласың. Тик гомергә монда кала алмыйсың. Ярамый. Син эш кешесе. Сиңа монда авыр эш юк. Ләззәтләр, рәхәтләнүләр озакка сузылса, кеше үзгәрә. Начар якка үзгәрә. Ә мин җегетемнең начар якка үзгәрүен теләмим. Син начар якка үзгәрсәң, мондагы каршылык куәт сине һәлак итәчәк. Шулай да фани дөньядан аерылып, син минем яңа еш килә аласың. Ярмөхәммәт тыштагы дөньясын онытты. Алар күптәнге танышлар кебек бер-берсенә сөеп карый. Әйтерсең лә бер-берсен күрмичә еллар буе аерылышып торган сөяркәләр. Ике арада тарсыну юк. Әйтерсең лә алар гомерләре буе сөешкәннәр. Алиһәнең эче тулы шатлык, йөзе тулы сөенеч чаткысы. Еллар буе сагыш эчендә яшәгән кешегә кинәттән генә олы куаныч килсә, нишләргә белмичә каушап кала. Алиһә дә нәкъ шундый халәттә иде, күрәсең. Ул я ышынып нидер сөйли, я табын хәстәрләргә керешә, табынга яңадан яңа ашамлыклар китерә, Ярмөхәммәткә ярарга тырыша. Таулар, урманнарны зиярат кылып, ягъни карап йөргәннән соң, зәңгәр күлләрдә рәхәтләнеп су кыенгач, хәнәкәгә кайттылар. Алар икесе дә бәхетле рәвештә арыганнар иде. Һәрберсенең хәлсез елмаюында канәгатьләнү нурланышы. Табында ниләр генә юк иде. Зәңгәр йөзем, күк төсендәге алмалар, куе зәңгәр ширбәтләр белән алар зәүкый ләззәт кичерделәр. Бик озак шулай күңел ачып ятканда, Ярмөхәммәтнең күңеленә борчу инде. Хәнәкә идәнендәге келәмдә ул үзенең букчасын күрде. Нәрсә соң әле бу? Дип кашын җыерды. Дәфтәр, каләм бит ул букчада. Сабакка йөрер өчен ул иң яраткан атын Нәдершага бирде. Сабакка бармыйча калса, ни йөзе белән ул өйгә кайтыр да, анасы алдында ни әйтер? Сабакка бармыйча калса, ни йөзе белән ул өйгә кайтыр да, анасы алдында ни әйтер? Дөньяңны онытып, кайда йөрдең, оятсыз, дип сүгәр әнисе. Ярмөхәммәт ни җавап бирер? Һиндыба чәчәге эчендә Алиһә белән рәхәтләнеп йөрдем диярме? Аңа кем ышансын? Бу бит төш кебек. Чыннан исә төштер дә. Ярмөхәммәтнең тынычсызлануын Алиһә шундук сизде. Син ашыгасың, Ярмөхәммәт, диде Алиһә. Чыннан да, мин сине артык тоткарладым бугай. Кичер мине, җегетем. Дөрес, диде Ярмөхәммәт. Мин ашыгам. Мин дөньямны оныттым. Синең белән рәхәт. Рәхәттән дә рәхәтрәк. Тик чәчәк эчендә генә яшәп булмый бит инде. Алиһә сагышлы елмайды. Син ирекле, җегетем. Ләззәттән соң мәшәкатьләр килә. Авыр хезмәттән соң рәхәтияк көтә сине. Хезмәтең никадәр җимешле булса, бәхетең шул кадәр ләззәтле булыр. Бәхетең никадәр ләззәтле булса, хезмәтең шул кадәр авыр булыр түгелме, Алиһәм? Алиһә җавап бирмәде. Аның бит очларында ике чокыр хасил булды. Бу елмаю Ярмөхәммәт фикере белән килешү галәмәте идеме, әллә син дөрес уйламыйсың дип әйтүе идеме, Ярмөхәммәт ачыклап җиткерә алмады. Кил, җегетем, диде Алиһә кинәт үзгәреп. Кил, үз дөньягызга кайту өчен син күзләремә бак. Алиһә җиңелчә генә Ярмөхәммәтне үзенә тартты. Ярмөхәммәтнең карашы Алиһә күзләре белән очрашты. Алиһәнең күз алмасы үзенә бер дөнья булып, киңәя, ачыла, тирәнәя башлады. Ярмөхәммәт үзенең йотыла барганын сизде. Әкренләп ул күз алмасына кереп сыеп бетте. Ярмөхәммәт гәүдәсенең авырлыгын тоймый. Ул эреп юкка чыкты. Бер мизгелдә ул авырту катыш илаһи рәхәтлек татыды. Вакыт күпме узгандыр, илаһи рәхәтлек бушанып бетте. Аны сәер бер битарафлык чолгап алды. Ни күрдең анда? Диде кемдер. Соңга калабыз. Бу Фәүзел иде.
Ярмөхәммәт чәчәктән айырылып, Фәүзил артыннан мәктәпкә элдерде. Валия. Уку башланганга бер атна узды. Беренче ял көне дә килеп җитте. Ял көне дип атала гына инде ул. Сабакка бармый торган эш көне дисәләр, дөресрәк булыр иде. Ата-ана, әби-баба бу көнне атлыгып көтеп ала. Утынга барасы, камыл алып кайтасы, мал-туар карыйсы, бәрәңге аласы, мең төрле авыр эш сагалый бичара сабыйларны. Уйнарга да вакыт юк. Ярмөхәммәт анасына охшаган. Бер дә тик тормый, бөтерелә дә бөтерелә. Әйтерсең лә ул сабый түгел, әйтерсең лә ул авыр хезмәт өчен махсус яратылган бәндә. Шулай кирәк. Сугыш барганда башкача яшәп булмый күрәсең. Сабыйларның уеннарын алды сугыш. Сабыйларга бары сагыш бирде сугыш. Ярмөхәммәт анасы кушканнарны да, кушмаганнарны да җиренә җиткезеп, тәфсилләп эшли. Эш белән ул ниндидер кайгысын онытырга, ниндидер исәбен басарга тырыша сыман. Аның шулай армый-талмый эшләгәнен анасы сиздермичә генә күзәтә. Бер карый да улына соклана. Бигрәк тырыш бала, дөнья көтәр, Аллаһ боерса ди. Икенче карый да бәгыре өзгәләнә ананың. Ятимлектә үсә бала, атасы да, бабасы да юк. Кызы Факиһә өчен кайгырмый ул хурлыгаян. Кыз бала үсәр дә кияүгә чыгар, аңа укымасы да була. Ярмөхәммәткә бераз укымыйча булмас. Кич югында 7-нчене бетерсен инде, Ходай кушса, дип уйлый. Ярмөхәммәтнең бу арада уйчан йөрүе атасын сагынудан гына түгел, бабасын юксынудан гына да түгел иде шул. Аның башка сәбәбе бар. Чәчәк эчендәге Алиһәнең кемгә охшаганлыгы турында Ярмөхәммәт менә инде ничәмә көннәр баш вата. Көннәрдән бер көнне ул ачыш ясады. Чәчәк Алиһәсе урысча укытучы белорус кызы Валия Галайга охшаган бит. Юк, алай түгел. Валия апа Алиһәгә охшаган. Юк, алай да түгел. Алиһә белән Валия икесе бер кыз дип уйлады Ярмөхәммәт. Кызык икән, диде Фәүзил. Фамилиясе Калай. Бөтен бала кытыкланып Валентина Галайны көтә. Барысының да урысча өйрәнәсе килә. Ул гына да түгел. Бу мөлаем белорус кызын бөтен авыл яратып, үз итеп өлгергән иде инде. Аның ягымлы елмаеп сөйләшүе, бигрәк тә татарча сөйләшүе авыл кешесен әсир итте. Күчеп килгән җәйне үк ул татарча сөйләшергә өйрәнде. Авылда аны якын итмәгән бер генә кеше дә юктыр. Хәтта Шартамак Сабир да, акырып сүгенүче фронтовиклар да аның белән юаш сөйләшә. Шуңа күрә дә һәр малай, бөтен кызлар Валия сыйныфына эләгүләрен зур бәхет саный. Шуңа күрә дә бөтен бала дулкынланып, куанып аны көтә. Килә, диде ишек яргыннан карап торучы Исламнур. Балалар шыбырдашып үз урыннарына барып басты. Ишектә Валентина Галай күренде. Исән саулармысыз, балалар? Диде ул саф татарча. Барысы да аптырашта калды. Валия апаның бик тиз татарча сөйләшә башлаганын һәркем белә. Ләкин урыс теле сәгатендә дәрескә кергәндә аның урысча исәнләшүен көтәләр иде. Аның урысча исәнләшүенә җавап кайтарырга дип «Здравствуйте» сүзен кабатлап өйрәнеп куйганнар иде. Әллә телегез беттеме? Нигә исәнләшмисез? Дип елмайды Валия. Валияның бит очларында матур чыкырчыклар барлыкка килде. Шул чак балаларның бер өлеше «Исәнмесез?» дип, икенче өлеше «Здравствуйте» дип кычкырды. Ярмөхәммәт исә «Алиһә» диде. Зәңгәр чәчәктәге Алиһә. Алиһә журналны ачты. Ручкасын журнал уртасындагы ялгашка куйды да, сайрар кош тавышы белән сөйли башлады. Татар сүзләрен бераз бозып сөйләшүе аның үзенә бик тә килешеп тора. Аны гел татарча гына сөйләтеп торасы килә. Мин сезнең белән татарча исәнләштем, ә сезнең күбегез минем белән урысча исәнләште.
Кайсысы дөрес, а? Җә әйтеп кара әле, Исламнур. Исламнур тук сыер мышнагандай пуфылдап урыныннан торды. Туклыктан мышнавы түгел иде аның. Сорауга җавап бирү авырлыгыннан пышкыруы иде. Нәрсә әйтим, диде Исламнур. Нәрсә? Диде Валия. Дөресме дим? Исәнләшү. Кайсысы? Урыс теле булгач, урысчасы дөрестер инде, диде Исламнур. Диде Валия йомшак кына. Тәрәзәгә карап сөйләшмә, Исламнур. Минга карап сөйләш. Исламнур Валиягә карап алды да башын тагын тәрәзәгә таба борды. Минемчә, диде Валия, нинди телдә сезгә сәлам әйтсәләр, шул телдә җавап итәргә кирәк. Ә мин сезнең белән татарча исәнләштем. Бу бит татар теле дәресе түгел, диде Исламнур. Булмаса суын, диде Валия. Ә бит минем татарча үрәнәсем килә. Әйдәгез болай сөйләшик. Мин сезне урысчага үрәтәм, ә сез мине татарчага яхшы үрәтәсез. Валия бөтен йөзе белән елмайды да «Здравствуйте, дети», диде. Балалар дәррәү «Здравствуйте», диде. «Исәнмесез, балалар», диде Валия. Балалар «Исәнмесез», диде. Дәрес башланды. Укытучы исемлек тикшерергә тотынды. Ярмөхәммәт аннан күзен алмады. Тик Валия аңа карамый да карамый. Аның ягына караганда да Ярмөхәммәтне Валия күрми, күрсә дә карашы тиз генә шуып китә. Ниһаять, Валия кулындагы каләм исемлекнең ахырына төшеп җитте. Хәйруллин Ярмөхәммәт. Үз исемен ишеткәнче басты Ярмөхәммәт. Басты да укытучының йөзенә туры карады. Ярмөхәммәт юкмы әллә дип карашы белән эзләнә башлады Валия. Мин монда, Алих апа, диде Ярмөхәммәт. Сыйныф бер юлы шартлап көлде. Укытучы Ярмөхәммәткә карады. Аннан соң Ярмөхәммәт исеме турысына билге куеп аяк үрә басты. Бер адым Ярмөхәммәткә таба атлады да кинәт туктады. Ярмөхәммәт укытучысының күз алмасына бакты. Шунда аның шиге калмады. Аның каршысында чәчәк алихәсе басып тора. Укытучы Валия исеме аталган балага йөгерек караш ташлап, «Утыр, балам», дип, алга таба исемнәр атый иде. Ярмөхәммәткә ул озагырак карап торды. Балалар моны үзләренчә юрады. Валия апа диясе урында Ярмөхәммәт нишләптер Алих апа диде. Шул ялгышы өчен Валия Ярмөхәммәткә карап тора янәсе. Чәчәк алихәсе мине таныды, дип уйлады Ярмөхәммәт. Син ни дидең? Алиһә дидеңме? Дип сорады укытучы. Ярмөхәммәт тиз генә. Мин ялгыштым, Валия апа, диде. Валия тагын елмайды. Елмайганда аның кирфекләре кысылды, күз кабагы тарайды. Бу елмаю Ярмөхәммәткә «Дөрес, Ярмөхәммәт, мин синең алиһәң, изге серебез ике арада гына калсын» булып аңлашылды. «Утыр, Ярмөхәммәт», диде укытучы. Башкалар игътибар иткәндерме, юкмы, Ярмөхәммәт уйлап куйды. Бөтенесенә «Утыр, балам» дигән укытучы аңа «Утыр, Ярмөхәммәт» диде. Бу кичкенә аерманы 20ләп баланың берсе дә сизмәде. Дәрестән соң котыра чаба таралганда Альберт белән Ярмөхәммәт атлап кына кайта иде. «Күрше», диде Альберт. «Укытучы апа сине һәр вакыт яклаячак». Ярмөхәммәт сагаеп туктады. Альберт та туктады. «Өченки», Альберт ни өчендер сүзләрне үзенчә үзгәртеп әйтә. «Өченки шулай булачак». «Ни өчен шулай булачак?» диде Ярмөхәммәт. «Өченки һәр укытучының сөйгән укучысы була, сөймәгәне була. Тегеләй дә булай да түгеле була, урта хәллеләре, ягъни мәсәлән, значит. Кайбер укытучылар председатель баласын яклый, агайнысын яклый. Мин аның туганы түгел, председатель малай да түгел. Ә син просто аның күңеленә хуш киләсең». Сүз шунда өзелде. Укытучылар төркеме аларны куып җитеп килә иде. Ярмөхәммәт кыланчык Альбертны бик өнә бетерми. Күп сүзле, буш башлы малай дип белә. Бүген уйлап куйды. Бу шаталак Альберт алай ук буш гөбе түгел икән. Сизенә бит очлы күз. Башкаларга таратмаса ярар иде. Альберт авызыннан бер кайчанда андый сүз чыкмады. Шуннан соң Ярмөхәммәт аның белән якынайып китте. Ни әйтсәң дә, алар арасында ачыкланып бетмәгән булса да сер бар. Уртак сер һәр вакыт кешеләрне якынайта. Ул сер шулай гомергә сер булып калды. Укытучы Валия белән укучы малай Ярмөхәммәт арасындагы мөнәсәбәт кеше күзенә күренмәсә дә аерым төсмер ала башлады. Моны ике кеше генә белә иде. Альберт белән Ярмөхәммәт. Бөтен кешегә дә ягымлы бу миһербан алиһәсе Валия Ярмөхәммәткә аеруча йомшак мөгамәләдә иде кебек.
Ярмөхәммәт тә Валия тавышында үзенә генә аталган наз аһәңе тоя иде. Ярмөхәммәт өчен һәр дәрес, мәктәптән соң һәр очрашу сөенеч, бәхет ала килә. Ләкин Ярмөхәммәт һаман да ачыклый алмый әле. Алиһә белән Валия икесе бер затмы, әллә ул төш кенәме, саташу гынамы? Бер тапкыр дәрестән соң калгач, Ярмөхәммәт һиндыба чәчәге турында сүз кузгатырга уйлады. Алиһәм, бу син бит. Син зәңгәр чәчәк эчендәге кыз. Юк, әйтә алмады Ярмөхәммәт. Валияны аңламаса, кинәт кенә юк үскәнем, син саташасың дисә, дөнья челпәрәмә киләчәк. Хыяллар, ләззәт диңгезләре юкка чыгачак. Чыннан да, ул чәчәк кыз икән, үзе әйтер. Һич шиксез әйтергә тиеш. Шулай да бер тапкыр Ярмөхәммәт авызыннан очты-чыкты теге сүз. Алиһәм. Ярмөхәммәт дәрестән соң калып, эчке тәртип кагыйдәләре өчен рам ясый иде. Сыйныфка Валия килеп керде. Ярмөхәммәт, диде укытучы. Син менә шушы плакатларны эләргә таяк ясап бирә алмассыңмы? Без аны менә шушлай чөйгә эләрбез, тут дагын бөгәрләнеп бетәләр. Өйдә эшләп килермен, Алиһә, диде Ярмөхәммәт. Аннан өстәп куйды. Валия апа. Син икенче тапкырында ниндидер исем әйтәсең, диде Валия. Кем ул? Нинди исем? Ярмөхәммәт җәһәт кенә укытучысына карады. Валия елмая иде. Ярмөхәммәт бу йөзне, бу күзләрне якыннан, бик якыннан күрде бит кайчандыр. Монысы хак. Бит чокырларына иреннәрен тигезгәне бар аның. Бу тулымнар белән уйнаганы бар аның. Барыбер арада ниндидер киртә тора. Ниндидер шик бар. Укытучы елмая. Ул Ярмөхәммәтнең ни уйлап газапланганын белә. Юри белмәгәнгә салышып җафалый сыман. Мин Алиһә дидем, апа. Матур исем. Почти минем исем Валия. Алиһә. Апаңмы, сеңлеңме бар андый? Алиһә ул чәчәк кызы, диде Ярмөхәммәт. Үзе укытучысының күзенә бакты. Белгән килеш сораштырадыр кебек тоелды аңа. Һәр чәчәк эчендә чәчәк хуҗасы бер чибәр кыз була. Ул кыз чәчәк Алиһәсе. Син һиндыба чәчәгенең Алиһәсенә охшагансың. Юк, дөрес әйтмәдем. Алиһә сиңа охшаган. Фантазиор син, Ярмөхәммәт, диде Валия. Валияның йөзе тагын да яктырып куйды. Ул челтерәп көлде. Аннан соң һич тарсынмыйча, Ярмөхәммәтнең ике иңеннән тотып, үз яңагын үсмернең битенә куйды, кысты. Бик тиз булып алды бу кочаклау. Ефәк кебек нәфис, салкынча иде Валияның бите. Ярмөхәммәт бардан юк була язды. Валия Ярмөхәммәтне ычкындырып ишеккә юнәлде. Ишек тоткасына ябышып борылды да әйтте. Нәрсә ул һиндыба? Һиндыба ул зәңгәр чәчәк, диде Ярмөхәммәт. Юл кырында, арыш арасында. Цикоримы? Һиндыба. Очень интересно, дип Валия Галай бүлмәдән чыкты. Күк капусы. Ярмөхәммәт мәктәптән кайтып керүгә үк анасы: "Кәҗә кайтмады", диде. "Хараплар гына булмагае". Ярмөхәммәткә бу "бар тиз бул, кәҗәне бүре булмагае" эзләргә чап булып аңлашылды. Малай букчасын сәкегә ташлады да чыгып йөгерде. Юлда кимерерсең дип бирергә каткан кыерчык та юк. Кысыраш әле өлгермәгән. Колхоз эшеннән кайтып, әле яңа гына учак тергезергә тотынган иде хурлыгаян. Ач баласын кәҗә эзләргә юллады. "Кәҗәгез бүген көтүгә чыкмады бит", диде көтүче Мохан. Каян гына эзләмәде Ярмөхәммәт газиз кәҗәне. Кемнән генә сорашмады. Ерак болынга да барып карады, тегеләй булай 5 чакрым. Яңа басудан да эзләде, тегеләй булай 6-7 чакрым. Эш әчетеп быгырдый, зарлана. Эштә бушлык юк исә, буш булса да нәрсәдер быгырдый инде. Очраган бер чишмәгә ятып су эчкәләсә дә, өзелеп карыны ачканы басылмады. Юл буйларында сөрелми калган багана төпләрендәге шөйләрдә
һиндыба чәчәкләре атынып утыра. Чәчәкләрнең эче тулы гүзәл алиһәләр сагыштан саргаялар. Ярмөхәммәтнең күңел күзе аларда түгел иде шул. Аларның өенә шом иңде. Карап торган бердән-бер ашатучы, киендерүче кәҗә югалсын әле. Бүре булса, чигәннәр урлап суйса, тьфу-тьфу, авызымнан җил алсын, диде Ярмөхәммәт. Тамак өчен көрәш бара фани дөньяда. Матурлыкка күз төшми. Зәңгәр һиндыбалар ятим калды. Шулай хәлсезләнеп кайтып килгәндә, аның каршысына Нәдерша очрады. Ул Дыбурдан кайтып килә иде бугай. Нәдер абый, безнең кәҗәне күрмәдеңме? Диде Ярмөхәммәт. Кәҗәгез нинди ие? Дип сораган булды Нәдерша. Карамы? Ие, кара инде, беләсең бит. 2 мөгезле идеме кәҗәгез? Ие инде. Су буена төшеп китте, юынырга, диде дә Нәдерша әдәпсез итеп көлде. Ярмөхәммәт аның әшәке шаяртканын әллә кайчаннан аңлаган иде. Бер усал сүз әйтергә уйлаган иде дә, бу диванага сүз әрәм иткәнче дип дәшмичә узып китте. Эңгер-меңгер төште. Кичәге яңгырдан соң калган күлдәвекләргә карап, югалган кәҗә хәсрәтен көчкә күтәреп кайтып килә иде ул, аяк астындагы суда якты сызык күреп туктады. Су эчендә утлы таяк каян килсен? Димәк, бу якты таяк шәүләсе суда чагыла. Ярмөхәммәт кинәт өскә карады. Зәп-зәңгәр күк гөмбәзен таш урталай бүлеп, якты сызык сузылган. Әйтерсең лә алачыкта уттай кыздырылган тимер таяк күкне урталай ярган. Кәҗә дә онытылды, ачлык та узды сыман, Ярмөхәммәт сихерләнеп күккә карый. Якты таяк талгын гына сызып сүнеп бетте. Нәрсә соң бу? Ярмөхәммәтнең акылы моңа җавап кайтара алмады. Йылдыз атлу дияр идең, аңа охшамаган. Йылдыз ул тиз атыла. Кыска гына эз калдырып, бер сулыш алганчы сүнә дә бетә. Бу яктылык күк кәсәсен урталай бүлгән. Үзе 30 тапкыр сулыш алганчы балкып торды. Дөньясын онытып, малай өйгә йөгерде. Ул кайтып кергәндә, Факиһә казаннан кысыр аш бушата иде. Әнисе сәки йөзлегендә җылап утыра. Кәҗәне пүләвәй хөрми тотып япкан, диде Факиһә. 10 йомырка сорый, диде анасы күз яшьләрен сөртә-сөртә. 10 йомырканы каян алыйм мин аны? Бар карап торган 5-6 йомыркам бар иде, аларын да налогка биреп бетердем. Ярмөхәммәт баягына күргән мөгъҗиза турында анасыннан сорамакчы булган иде дә, теләгеннән кире кайтты. Ул бер сүз дә әйтмичә чыгып китте. Кая барасың? Ашарга утыр, дип кычкырганнарын ишетсә дә, үсмер кире борылмады. Пүләвәй Хөрмәтуллалар ишегалдында кеше байтак иде. Кайсы бозавын сорап килгән, кайсысының казы тотылган, өсте ачык утарда әллә ничә оякас, бичаралар ачыкканнар, кибеккәннәр, казлар талаша, сугыша, ара-тирә канатларын киң җәеп кагыналар, каңгылдыйлар, һич чыдар әмәл юк алар тавышыннан. Куәтле казлар бер казны чукыйлар. Көзен чыккан бала казмы бу, әллә гарипләнеп, җәй буе мантый алмаган бер бичарамы? Әйтерсең лә казларны бу төрмәгә ябуда шул мескен бала каз гаепле. Казның башын чукып, пеләшләндереп, йонын йолкып бетергәннәр. Каз кызганыч тавыш белән кычкыра, ләкин кан кардәшләр аны кызганырга уйламый да, чукыйлар да чукыйлар. Әҗәле шунда булыр ахрысы. Утыртма читән белән тотылган абзарда ач бозаулар мөгрәшә. Шулар арасында Ярмөхәммәтләрнең кәҗәсе дә бар. Кәҗә арлы-бирле йөренә, үзе бер туктаусыз мекердәп кычкыра, ярдәмгә чакыра. Чыгар урын эзли бахыр. Бозаулар илереп мөгри, хуҗаларын күргәч, бичара хайваннар өметләнеп капка янына өелешә. Хуҗам иреккә чыгарыр, су бирер дип ымсыналар, ләкин шунысын гына аңлый алмыйлар мәхлуклар. Ни өчен соң аларны иреккә чыгармыйлар, ни өчен ашатмыйлар, эчертмиләр, ни өчен болай интектерәләр? Җәмига апа җылый-җылый шешенеп беткән, үзе Хөрмәтуллага ялына. Хөрмәтулла абзый, зинһар дим, балаларым хакына чыгар казларымны. Бар карап торган шул бер оя казым бар. Әнә анысының да бер бәпкәсе гарип. Шукып үтерәләр бит, Хөрмәтулла абзый. Як, дип кычкырды Хөрмәтулла. Булмый, җәмига, булмый. Каз башына 15 сум. Аннан соң ал казларыңны, пожалуйста. Каян алыйм мин ул кадәр акчаны, Хөрмәтулла абзый? Бар карап торганым шул 5 каз, аның да берсе гарип. Үтерәләр бит анысында.
ичмасам шунысын айырып бир, Хөрмәтулла абзый. Басу жандармы Хөрмәтулла йомшамады. Тәмәке тартудан саргаеп беткән бармаклары белән авызыннан трүпкесен алды да, Җәмига апаның колагына иелеп нидер пышылдады. Аннан соң әдәпсез тавыш белән көлде. Җәмига апа, Ходаемнан башка сүз әйтә алмыйча, үксеп җылап кайтып китте. Югары эш Рәсүлләрнең бозавы да тотылган булып чыкты. Хөрмәтулла абый, диде Рәсүл җыламсырап, кабат валлаһи басуга кермәс, биреп җибәр бу юлга гына. Хөрми тагын трүпкесен алып ямсыз итеп елмайды. Күсенеке кебек сап-сары тешләре күренде. Алгы тешләре бар, урт тешләре урынында кара бушлык иде. Хөрмәтулланың авызы кабер упкыны сыман тоелды Ярмөхәммәткә. Шул кара упкындагы сап-сары күсе тешләре Ярмөхәммәтнең хәтер түрендә гомерлеккә калыр. Бу уятсызлык, михрбансызлык, гаделсезлек билгесе сыман тоелыр аңа. Әбиең төшсен, диде Хөрмәтулла Рәсүлгә. Әбиеңне алып кил. Бу төштә Хөрмәтулла кул бармаклары белән әдәпсез хәрәкәтләр ясап күрсәтте дә, йөткерә-йөткерә көләргә тотынды. Ярмөхәммәт зур өметләр баглап, кәҗәбезне чыгармасмы дип Пүләвәйнең чыраена карый. Пүләвәйнең авызы ярылып китүгә Ярмөхәммәтнең миенә хәбәр йөгерде. Пүләвәй Хөрмәтулланың көлүе әдәм көлкесе икән. Күпме генә ялынса да, Пүләвәй Хөрмәтулла Ярмөхәммәтләр кәҗәсен чыгармады. Рәсүл дә боек кына кайтып китте. Альбертның тутасы Зәйтүнә бик чая хатын. Аны-моны уйлап тормаенча, «Чыгарасыңмы бозауларны, юкмы? Чихүтке тәре!» дип кычкырды. «Иманыңны сагынам мин синең, бозауны бирмәсәң, хәерче криш. Гомер буе хәер сорашты атаң, теләнчелектә үлде бабаң, син Сәвиткә чаклы да хәерче идең, хәзер дә хәерче. Кеше асраган малларны уҗымга кермәгән килеш тотып, кеше каргышы ашап яшисең син, мунчала үпкә, чыгар!» Хөрмәтулла аты юлы белән сүгенеп, «Тот менә!» дип кычкырды. Зәйтүн апа да аптырап калмады, әллә каян гына урак чыгарып, җәһәт кенә лапас капкасының бавын кисте. Бозаулар капканы сүзеп ишек алдына чыкты. Хөрмәтулла, «Талыйлар, контрлар, атам!» дип өенә тымырылды. Ишек алдына җыелган кешеләр бозауларны урамга куа башлады. Бозаулар мөгри, казлар каңгылдаша, кешеләрнең мал куган тавышлары ишетелә. Ду килә дөнья. Ул арада Хөрмәтулла да болдырга атылып чыкты, аның кулында мылтык иде. Һавага ата-ата ул лапас капкасын бәйләде. Чыгарга өлгермәгән маллар, 3 бозау белән аягы имгәнгән кәҗә тоткынлыкта калды. «Патсут, бөтенегезне өтермәнгә яптырам!» дип кычкыра Хөрмәтулла. «Алланың әче каһәре төшсен, җан бирә алмыйча кәкрәеп, интегеп ятты мүк кисәве!» дип Пүләвәй Хөрмәтулланы каргый-каргый таралдылар. Ярмөхәммәт тә салмак кына атлап кайтып китте. Әхнәфләр турыннан узганда, Ярмөхәммәт җан ишеткеч авазлар ишетте. Җәмига апа уллары Әхнәф белән Кәримулланы кыйный иде. «Чукынмыш балалар, кайда йөрдегез? Ни карадыгыз? Нигә казларга күз колак булмадыгыз?» дип кабатлый-кабатлый, Җәмига түти әле бер баласына суга, әле икенчесенә китереп ура. Кәримулла түзә, дәшми. Әхнәф бичара суккан сайын акыра. Ул баш бала, аңа катрак төшә ахрысы. «Әнкәй, әнкәй, сукма!» дип üzгәләнә Әхнәф. Ярмөхәммәт түзмәде, ярсып капканы ачты да кычкырды. «Җәмига апа, үтерәсең бит, тимә! Безнең дә кәҗәбез тотылган!» Ярмөхәммәт тавышыннан хатын айнып китте ахрысы, балаларыннан читкә борылып, алъяпкычы белән битен каплады да үксеп җылый башлады. Ятим балаларын кыйнаганга үкенеп җылавы идеме хатынның? «Сезгә генә түгел, миңа да тормыш авыр бит» дип әйтүе идеме? Әллә балалары алдында гафу сорау идеме бу җылау? Ярмөхәммәт монысын аңлата алмады. Еллар узгач, үзе дә ата булгач кына ул Җәмига исемле тол хатынны аңлар. Пүләвәйгә булган ачуын, нахакка ирен төрмәгә утыртып харап иткән Фәрхун белән Сабир өчен, сугыш авырлыкларының әчесен шулай баскан икән ул мескен хатын. Җәмига Ярмөхәммәткә кайтарып бер сүз дә әйтмәде. Үз алдына сөйләнгәндә әйтеп, кешеләрнең балаларына ичмасам, аталары сугышта үлгәнгә пособие кайта. Сез бәхетсезләргә анысы да юк, дип бер өзлексез илауларга, зарланырга тотынды. Әхнәф белән Кәримулла тукмау астыннан чыккач, тавышсыз гына җылый калды. Ярмөхәммәт урамга чыкты.
Ул өчесен дә кызгана иде. Җәмигә апа яшьли тол калган хатын. Сугышка чаклы ук ирсез. Сафиулла абзыйны сугышка кадәр кладаушик булып эшләгән дип сөйли Ярмөхәммәтнең анасы. Ул урынга Фәрхун кызыгып йөргән икән. Аны куймаганнар, Сафиулланы куйганнар. Шуннан соң Фәрхун җае чыккан саен Сафиуллага кадала башлаган. Урлаша дип өсте-өстенә ревизия чакырта торган булган. Барыбер Сафиулла абзыйның гаебен таба алмаганнар. Фәрхун чирлегә сабышып ындырга чыкмый икән. Аның шулай эштән кыяклап йөргәнен сизенеп, Сафиулла абзый: "Туктале, нигә келәткә эшкә төшми икән бу? Кеше җитми бит", дип Фәрхунның өенә барып кергән. Керсә ни күрә? Фәрхунның өй түрендә Сталин рәсеме тора, рәсем урталай аерылган. Фәрхун Сафиулла белән исәнләшеп тә тормый, чыга да йөгерә. Авыл советына барып, милицияга шалтырата. "Минем өйдәге Сталин рәсемен Сафиулла умырып төшерде, ул контр", ди. Сафиулланы 10 елга утыртып куялар. Сафиулла китә дә юк була. Әле исән, әллә үлгән, бер хәбәре юк. Шулай сөйли авыл халкы. Үләсе көнне Айдаш баба Фәрхуннарга кереп бик озак утырып чыкты. Ни сөйләште икән ул аның белән? Гомеренә Фәрхунның келәсенә басмаган Айдаш ни өчен үләр алдыннан аларга керде икән? Айдаш картны җирләгәннән соң, 1-2 көн узгач, Җәмигә янына Фәрхун төшкән имеш. Төшкән дә әйткән: "Сафиулла күптән вафат, көтмә син аны, Алабуга төрмәсенә алып барганда, камабызы ярылып, бик күп тоткыннар батып үлде. Шулар арасында Сафиулла да бар иде." Шул хәбәрне ишеткәч, Җәмигә апа бигрәк усалланды. Аның бу усаллыгы балаларына төшә. Сабый Ярмөхәммәт олы кешеләр уен уйлый-уйлый авыр йөк күтәргәндәй кайтып керде. Дәшмичә генә ашады, дәрес карарга соң иде инде. Барысы да сәкегә тезелешеп ятты. "Шул", диде хурлыгаян караңгылыктан. "Соңгы 30 сумны илтерсең, улым." Ярмөхәммәт җавап кайтармады. Аның уе кәҗә мәсьәләсеннән бая күргән могҗизага күчте. Баягы яктылык аның күз алдыннан китми иде. Авылга төн төште. Каралты кураны, өйләрне, кешеләрне йокы басты. Ара-тирә эт өргәне, тоткындагы бичара бозауларның чиратлап мөгрәүләре генә ишетелеп куя. Тилмерәләр бичаралар. Мич арасында чикерткә сайрый. "Әни", диде Ярмөхәммәт. "Әни, мин бүген күктә якты сызык күрдем." Ул күргәннәрен тәфсилләп сөйләде. "Әнкәй, ни икән ул, ә?" "Күк кабагы ачылганын күргәнсең син, улым", диде ана. "Күк капкасы ачылганын сирәк кеше генә күрә ала. Бәхетле кеше генә күрә ала. Син изге теләкләр телә, Ярмөхәммәт. Бүген ни теләсәң, шул кабул булачак." Кабат сөйләшүче булмады. Факиһә әллә кайчан йоклый иде инде. Ярмөхәммәт дөньясын онытып теләк тели башлады. "Я Раббым, кәҗәбезне коткар. Шул мәлгун Пүләвәй Хөрмәтулла тоткынлыгыннан бичара кәҗәбезне йолып ал. Йолып ал да безгә кайтар." Төн урталарында кәҗә тавышы ишетелгәндәй булды. Ярмөхәммәт торып колак салды. Яне кәҗә тавышы ишетелде. Бу юлы хурлыгаян да торып утырды. "Ай Алла, Ходаем, кәҗә кайткан түгелме соң?" диде ана. Шик калмады. Кәҗә кайткан. Ярмөхәммәт анасыннан алда ишек алдына чыкты. Бәләкәй капканы ачты. Кәҗә алгы сул аягына аксаклап эчкә узды. Анасы төн уртасы дип тормады. Сакалбикәгә әзерләнгән сулы ләгәнне чыгарып, тоткыннан кайткан мал алдына куйды. Кәҗә суга иелде. "Бичаракай, кибеккән шул", диде ана. "Көне буе ач торган инде ул анда. Кем чыгарды икән кәҗәне?" Ярмөхәммәт тә: "Ничек чыкты икән? Кем чыгарды икән?" дип баш ватты. Күк капусы ярдәм иттеме? Ярмөхәммәтнең теләге кабул булды бит. Җавап таң аткач кына билгеле булды. Кемдер Пүләвәй Хөрмәтулланың утыртма читән лапасын аралап юл ачкан. Шул ярыктан бозаулар чыккан. Кәҗә бер үзе калмас бит инде. Пүләвәй Хөрмәтулла Искәндәргә күрсәткән. Шул гына абзар басучы контр дигән. Кичкырын силсәвиткә контрларны чакыртып алдылар. Контр дигәннәре Зәйтүнә түти Искәндәр булып чыкты. Әллә каян милиция Бәчили дә килеп җиткән. Акт тизеп Искәндәр белән Зәйтүнәне судка куярга булганнар. Авыл гөш килде. Күпләр пошаманга калды. Уйларга гына асат. Искәндәр белән Зәйтүнә түти өтермәнгә кереп утырсын әле. Уенышымыни? Иң җиңеле дигәндә дә
маллар өчен бөтен штрафны алар җилкәсенә салачаклар икән дигән хәбәр тарала. Иң җиңеле дигәндә дә маллар өчен бөтен штрафны алар җилкәсенә салачаклар икән дигән хәбәр таралды. Шөкер, эш судка ук барып җитмәде. Укытучы Валия кәнсәләргә барып, Пүләвәй Хөрмәтулланың тетмәсен теткән. Милиция Бәшилинең күзенә карап: "Уятсыз ул Хөрмәтулла дигән кешегез" дигән. Озимга кермәгән килеш малларны куып китте, үзем күрдем. Казлар да авиннарга ерак иде. Хөрмәтулла иптәш бөтенесен бергә кудырганны күрдем. Шуннан соң Сабир да, Бәшили дә, Хөрмәтулла да йомшап төшкәннәр имеш. Зәйтүнә апайның ире сугышта үлгән, ул нинди контр булсын дип, Валия бик каты сөйләшкән. Ике малае сугыштан кайтмаган. Как это сез вдованы, колхозницаны төрмәгә ябасыз? А? Искандер минем якында тора. Сосед вит ул минеке. Мин күрдем, ул кичтән үк ятты, йокларга. Беркем дә алар капкасыннан төнлә йөрмәде. Ә мин аларныкы капкасын тавышын таныйм. Мин төне буе дәфтәр тикшердем. Как это сез аларга без доказательств, а? Милиция Бәшили белән Сабир икесе генә калып бик озак уйлашканнар да, 10 сум ясак салып, Зәйтүнә түти белән Искәндәрне кайтарып җибәргәннәр. Авыл иркен сулап куйды. Урамда булсын клубта, өйдә туры китерсәләр дә, очрашкан сайын һәркем Валиягә рәхмәт укый. Икенче көнне Валия җамыйга казларында иреккә чыгарттырды. Хөрмәтулла белән Сабир: "Түләп алсын!" дип мыңгырданганнар икән дә, Валия шартлатып әйткән. "Түләгән бит инде. Әнә бер казы үлгән. Шул җитмәгәнме сезгә?" Хәлсезләнгән бичара казларны Кәримулла ипләп кенә куып алып кайтты. Үлгән бала казны Әхнәф бакча башына күмде. Ике туган, әнкәй тагын кыйнар инде дип бик нык кайгырышкан иде. Ярмөхәммәт белән ишәү кайтып кергәнгәме, җамига түти балаларына бу юлы сүз әйтмәде. Бераз вакыт узгач, бызау каз шаукымы тына төшкәч, Рәсүл Ярмөхәммәткә тиште. "Беләсеңме, ярмый, бызауларны мин аралап чыгардым аны", диде. "Төнлә бызауны урларга дип килсәм, тыкрык ягында утыртма читән арасында сезнең кәҗә башы. Кысылганмы, читәнне мөгезе белән аралап чыгарга азапланамы, кызганыч итеп мәлди, иреккә чыгарсана ди кебек. Кәҗәгезне бу якка чыгардым. Читән ярыгына Искәндәрләр бызавы башын тыкты. Берәм-берәм читәннәрне суырып алдым да, бызау сыярлык иттем. Барысы да шул ачыктан качты." "Искәндәрне утырткан булсалар", диде Ярмөхәммәт, "син дәшмәс идеңме?" Рәсүл төртелеп калды. Ул батырлыгы өчен Ярмөхәммәттән мактау көткән иде ахрысы. Аның шелтәле авазын ишеткәч, аптырады. Кыңгырау тавышы Рәсүлне кыен хәлдән чыгарды. Ана теле дәресендә Альберт Ярмөхәммәткә пышылдады. "Ярмый, мин бер көнне күк капусы ачылганын күрдем. Түлке беркемгә дә әйтмә. Әби әйтте, күк капусы ачылганын күргәч, теләк теләргә кирәк ди." "Теләдеңме соң?" диде Ярмөхәммәт. "Теләдем", дип пышылдады Альберт. "Сугыштан әти исән-сау кайтсын дидем. Биләсәпитем булсын дидем. Офицер булсам иде дип төне буе теләдем." Дип үкенечле әһәлләп куйды Ярмөхәммәт. "Кәҗә кайгысы белән әти исән кайтсын дип теләргә онытканмын." "Эй, ни пышылдашасыз анда, Альберт Төхвәтуллин белән Ярмөхәммәт Хәйруллин", диде укытучы Фагыйлә апа. "Дәрес турында сөйләшәбез", дигән булды Альберт. Ярмөхәммәт уйларыннан аерыла алмады. "Альбертның атасы да минем әти белән сугышка киткән. Бергә сугышка кергәннәр, икесе бер юлы хәбәрсез югалган. Әти исән кайтсын иде дияргә онытылган." Соң булса да Ярмөхәммәт эштән генә: "Әти исән кайтсын ие, әти исән кайтсын ие" дип тели башлады. Күк капусы, җан кисәгем зинһар өчен, атам Хисбулла Айдулла улы Хәйруллинны исән-сау кайтар. Күк капусы. Ыргак.
Ярмөхәммәтләр өендә актык он бетте. Он димәсәң хәтере калыр, керпә иде анысы да. Керпә булса да ашка тугыларга, алабутага кушарга ярап тора иде үзе. Яңа ипи бүләргә ашыкмый әле, Сабирҗан абзагыз, диде хурлыгаен. Ярмөхәммәтнең башына уй төште. Урылмый калган басудан башак алып кайтырга. Иртүк торып ул беркемгә әйтмичә арыш басуына элдерде. Башта зиратка керде. Зират таллары басу каравылчысы күзеннән саклый. Зираттан агачлыкка йөгерде, таллыкны узгач арыш басуы. Юлдан читкә эчкә кереп, иркенләп башак эзмәкче булды ул. Үзеннән бер карыш озын игенне йырып, эчкә тирәнгә керә башлады. Шулай иелеп байтак барганнан соң, ул менә хәзер Сабир түгел, атка атланган Пүләвәй Хөрмәтулла да күрәлмәс дип аякларын бөкләп җиргә утырды. Арыш арасы карурман кебек бит ул. Серле, шомлы, матур. Янәшәдә генә зәңгәр чәчәкләр, пәйгамбәр гөлләре, күгәрчен күзләре үсә, чәчәкләре ут яна. Аларга сокланыр вакыт түгел, Ярмөхәммәт чәчәкләргә карамаска тырышып, утырган җирдән үрелеп, арыш сабагын иде, башагын өзеп күлмәк арасына тутыра башлады. Башаклар төшмәсен дип, ул билбавын тагын да кысыбрак бәйләде. Башак тутырырга бермәле капчык алырга уйлаган иде дә, уеннан тиз кайтты. Янчык белән башак күтәреп кайтканыңны теләсә кем күрәчәк. Ә болай күлмәк эчендәге башакларны кем шәйләсен? Үрмәләп урын күчә-күчә ул шактый башак җыйды. Алиһәм, җаныкаем, зинһар гафу ит. Синең белән күрешергә вакыт тар, өйдә ашарга бетте, дип пышылдады үзе. Җитәр, артык юан булсаң да сизүләре бар дип, ул урыныннан кузгалмак булды. Тарантас тавышы ишетеп борылган иде, егылып үлә язды. Эшкә кергән саен ул аргы юл кырына килеп чыккан. Бер адымда гына юл буйлап Сабир аты юырта. Куркыныштан ераграк качсаң, куркынычның авызына ук барып чыгасың икән. Ярмөхәммәт кыргый мәчедәй арыш куелыгына сикерде дә җиргә сеңде. Йөрәк субай сугучы агайларның бабасыдай каты дөпелди. Йөрәк тавышын Сабир түгел, бөтен дөнья ишетәдер сыман. Тотыла калсаң, бетте баш. Кәнсәләргә ябарлар, төрмәгә утыртырлар. Анасы бу кайгыга түзмәс, ә Валия күзенә карый алмас. Ул Валия күзенә карый алмас. Бу юлы кытылсам, мәңгедә мондый эшкә алынмас идем, дип ант итте Ярмөхәммәт. Тарантас узып китте. Сабир юл кырына яткан баланы күрмәде. Ат ерагайганын көтеп, Ярмөхәммәт узак ятты. Аннары әрәмә юлыннан таллыкка чаклы йөгерде. Таллыкка күмелгәч туктап ял итте. Таллыктан зиратка, зираттан бәрәңге бакчасына сикерде. Галимханнар ишек алдыннан урамга, урамнан туп-туры үзләренең капкасына атылды. Ул мунча ялдына керде. Инде кытылды, шикер. Уф, диде ул, өстеннән тау төшкәндәй. Кытым-бытыма җитте. Шулай сөйләнә-сөйләнә ул билбавын чиште. Билбаудан азат булгач, башаклар идәнгә ишелеп төшәргә тиеш иде. Ярмөхәммәтнең күлмәгеннән ни барысы 5 башак төште. Бер-икесе күлмәккә ябышкан, бер-икесе ыштан бөрмәсенә кереп поскан. Шул кадәр күп тутырган иде бит ул арыш башакларын. Кая киткән соң алар? Ярмөхәммәт кабаланып күлмәген салып әйләндерде. Аңа дөньяның тагын бер сере ачылды. Җиңнәр буйлап кылчыкларын артка таба каратып, башаклар чыгып качарга теләгәндәй бер-бер артлы тезелгәннәр. Күлмәк кыймылдаган саен башаклар бераз алга шуыша. Шуыша түгел, атлый. Кылчыкларын аяк кебек терәп, башак алга таба йөри. Юлда кайтканда әнә шулай кыймылдый, башаклар җиргә кыйыла барганнар. Алар җанлы нәрсә кебек, тоткынлыктан качканнар. Башак алып кайтып, уып киптереп, кул тегермәне аша тартып, Ярмөхәммәт ярма ясарга уйлаган иде. Ярма ясап, апасы белән анасын сөендерергә ниятләгән иде дә, барып чыкмады. Ул калган башакларны тавыкларга чыгарып ыргытты. Тавык халкы берсен-берсе таптый-таптый талаша башлады. Өлгеррәкләре башакны чукып ала да, бар көченә читкә йөгерә. Алар тамак өчен җан талаша. Тамак тәмукка кертер. Ни газаплар белән җыйган ризык кул астыннан китте. Ярмөхәммәтнең китек күңеле күптән тулып ашкан иде инде. Аңа олылар төсе бик иртә иңсә дә, ул әле һаман бала. Малайның ике күзеннән сыгылып яшь бөртеге чыкты. Кеше кара күргәнче дип, ул тиз генә күз яшен кул сырты белән селтәп төшерде. Алдавыч өмет рәхимсез ул. Башта бәләкәй генә булса да,
бәхет вәгъдә кыла. Вәгъдә үтәлер вакыт җиткәч кенә хыянәт итә. Алдавыч өмет вакытлыча гына яшәү ышанычы биреп ымсындыра, соңыннан рәхимсез рәвештә алдый. Өметләре өзелгәч, әдәмнәрнең рухы әнә шулай сына торгандыр. Ярмөхәммәтнең үз гомерендә беренче һәм соңгы урлашуы булды бу. Шушы вакыйганы ул гомере буе онытмас. Гомере буе бу турыда балаларына сөйләр. Башаклар белән булган бу хәл Ярмөхәммәт өчен кисәтү, ниндидер билгесез бер илаһи көчнең бармак янавы кебек тоелды аңа. Урлашу теләсә кемгә файда китерми. Харам юл белән кергән мал мантымый. Мантыса да соңра унысы белән чыгып китә, ди аңа тәкъдир. Ә сиңа, Ярмөхәммәт, ансат кергән байлык, ялгыш тапкан акча бөтенләй килешмәс. Юлдан 10 сум тапсаң, 100 сум югалтырсың. Кызыкма син урлап баючыларга. Кызыкма сулдан кергән акчага. Син, Ярмөхәммәт, иңрәеп эшләп табарга тиешсең хәләл малыңны. Син бәдәнең, умырткаң шытырдаганчы эшләп җыярга тиешсең маяңны. Синең язмышың шундый. Юк, моны сихри көч әйтмәде аңа. Бу сүзләрне бабасы Айдаш карт әйткәндер сыман. Кем белә, бәлки Айдаш баба белән тәкъдир икесе бердер. Арыш урлаганы өчен Вәсилә белән Халисәне милиция алып китте. Бәдигылҗамал түти Ярмөхәммәтләрдә сөйләнеп утырды. Урлаганга түгел, кем хурлыга янкаем, Сабирга ярамаганга. Караңгы төшсә, Сабир шулар бакчасы аша йөри. Мискин кызларның йөрәге алынып беткән инде Сабирдан куркып. Әллә ничә тапкыр безгә кереп кундылар. Албастыдан куркабыз дигән булдылар. Нинди албасты икәнен белмиләр ди. Сабир төпчек кызга тәмиен сузып йөри. Халисәсенә, минем белән бер йокласаң, бер пот он бирәм дип әйткән икән. Билләһи туймас айгыр булды бу Сабирҗан. Солдаткалар беткән аңар. Кыш буе ягарга утыннары булмады бичаракайларның. Узган кыш сәке тактасы яктылар. Маллары юк. Бетермәнгә ябарлар инде, Ходаем. Ичмасам, яклар кешеләре дә юк. Аталары сугышта, абыйлары сугышта. Ятимә кызларның арыш куырып яткан чакларын сагалап, Сабир белән Фәрхун пүнәтәйләр белән басып кергән ди. Сабирның шулай кыланганын Ясиргә язмыйлар микән ни соң, диде Хурлыгаян. Хурлыгаян каем, ахирәткәем, диде Бәдигылҗамал түти. Язып нишләсеннәр? Сугыштан аны кем кайтара? Борчылмасын дип, ашка шешенгәннәрен дә язмыйлар. Шулай инде, шулайдыр, дип, ятимә кызлар өчен ут йотып, озак зарланыштылар хатыннар. Ике кесе арыш урлауны Вәсилә үз өстенә алган. Халык әйтә, имеш, Вәсилә үзе уып алып кайткан да, үзе куыра башлаган ди. Куштаннар икесе дә тотылды дип бара икән. Шулай да Халисәне яше җитми дип кайтарып җибәргәннәр. Вәсиләгә 10 ел ясаганнар. Кеше күзенә күтәрелеп карарга да ояла торган бу ике кызны жәлләп күп кеше җылады. Вәсиләсе төрмәдә дә булсын ди, ә Халисә ялгызы ярым җимерек йортта ничек яшәсен дә, ничек тормыш итсен, ничек җан сакларга. Аналары хастадан вафат, аталары сугышта, хәбәре килмәгәнгә 3 ел, әллә исән, әллә юк. Абыйлары Ясир сугышның иң кайнаган җирендә ди. Суттан соң Вәсиләне әз генә салам салынган арбага утыртып алып киттеләр. Һәр капка төбе тулы кеше иде. Бер сүз юк. Әйткән сүзләре үзләренә генә ишетелерлек. Ярмөхәммәт арбадан арттарак Вәсиләне озата бара. Капка төпләреннән узганда, аның колагына кешеләрнең пышылдаганнары ишетелә. Ләкин бу сүзләрне бары тик Ярмөхәммәт кенә ишетте. И бичара, и мискинкәем, исән сау гына кайта күр инде. 10 ел бит, 10 ел, аз гомер түгел, ди кешеләр. Я Раббым, үзең сакла кыз баланы, дип дуга кыла әпкәйләр. Гарип фронтовиклар да дәшми, куштан Фәрхун гына чәбәләнә. Карап калыгыз, гыйбрәт булсын, кул сузмагыз дәүләт милкенә. Вәсилә мискин, ничек утырткан булсалар, кузгалмыйча артка караган килеш бара. Ул кабахәт чырайлы Фәрхунга да, капка төбендәге мышык-мышык җылап калучыларга да карамый. Ул муенын сузып түбән очка карый. Иреккә чыгарылган сеңлесен, Халисәсен эзли ул. Ярмөхәммәт тә Халисәне эзләшә. Ара-тирә каерылып артына борылып карый. Юк, Халисә күренмәде. Авылны чыкканчы шулай эзләнде Вәсилә. И бичаракай, бигрәкләр дә күп биргәннәр шул.
Бер кесе арыш өчен харап иттеләр кызны. Вәсилә сеңлесен эзләүдән ваз кичеп, кычкырып җыр башлады. Ярмөхәммәтнең йөрәге жу итеп китте. Ачынудан әйтер сүзе калмаганнанмы, әллә Вәсиләнең зиһене чуала башладымы, ни булгандыр. Ул бераз күтәрелә төшеп, бар көченә җырлый. Мин авылдан киткән чакта зират талы шаулады. Мин мискеннең хәлкәйләрен таллар гына аңлады. Тукта, җырларга ярамый, диде милициянең берсе. Олаучы абзый атка чыбыркы белән селтәнде, 2 милиция арбага сикереп утырды. Алар артыннан тузан болыты гына калды. Мин авылдан киткән чакта зират талы шаулады. Онытырлар, онытырга тырышырлар бу вакыйганы, әмма шушы җыр мәңге онытылмас. Онытырлар, битарафлар, гамсезләр онытыр, онытырга тырышырлар. Гаеплеләр, җинаятьчеләр онытырга тырышыр. Әмма Вәсилә кызның авылдан киткәндә ярсып, соңгы көченә таянып җырлаган шушы җырын авыл оныталмас. Киләчәктә Вәсиләнең кем икәнен хәтерләмәсләр дә бәлки, ләкин җырны ишеткән саен һәркем бәгъре аша кичерер. Вәсилә җыры булып ул бөтен халык күңелендә калыр. Зират таллары шаулаганын ишеткән саен, зират турысыннан узган саен, Ярмөхәммәт ачынып Вәсиләне искә төшерер. Вәсилә турында бер хәбәр дә булмас. Шомлы әкияттәге гыйфрит урлагандай Вәсилә юкка чыгар. Бар иде кеше, юк булыр кеше. Аның шундый кара язмышы өчен һичкем җавап бирмәс, һичкем үзен гаепле санамас. Кайда ул, тәкъдире ничек, ни булган аңа, кыз бала нинди бәлаләргә очраган, төрмә сакчылары аны көчләгәнме, шунда ачтан үлгәнме, үзен үзе үтергәнме, беркем дә әйтә алмас. 10 ел үтәр, 30 ел узар, кыз бала хәбәрсез югалыр. Атасы сугышта хәбәрсез, монысы монда хәбәрсез. Сагыш, бәхетсезлек, гаделсезлек билгесе булып Вәсилә җыры гына калыр. Мин мискеннең хәлкәйләрен таллар гына аңлады. Ярмөхәммәт Вәсиләне мәңгелеккә алып китә баручы арба артыннан купкан тузан таралганчы басу капкасы янында торды. Туп бәрешле уйнарга чакырыпмы, әйдә кайтыйк инде дипме, кемдер аңа дәште. Ярмөхәммәтнең уе күңел ачуда түгел иде. Аның уе түбән очта япа-ялгыз калган Халисәдә. Вәсилә китте. Ул чын барлыктан, авыл хаятыннан аерыла. Вәсилә ерагайган саен күңелгә Халисә якыная бара. Ярмөхәммәт ындыр артлатып түбән очка Халисәләргә томырылды. Тизрәк, тизрәк, Халисә янына ашыгырга кирәк. Бәлки әле соң түгелдер. Ярым җимерек, дөм караңгы, котсыз, аш өйдә, япа-ялгыз калган Халисә янында булырга кирәк, ди Ярмөхәммәтнең күңеле. Тыны көне капланганчы йөгерә торгач, ул Халисәләрнең бәрәңге бакчасына килеп җитте. Җимерек читәнне узганда, Ярмөхәммәт каралты курага күз ташлады. Халисә күренмиме янәсе. Ярмөхәммәт ишек алдына кергәч тавыш бирде. Ахам, янәсе кеше бар, керергә ярыймы? Иштән җавап килмәде. Урам якта тавышлар ишетелде. Өйдәме икән, диде кемдер. Ярмөхәммәт Рәүф тавышын таныды. Капка ачылды, ишек алдына Рәүф белән Галимхан керде. Бәрәкәт кенә икән, син мондамыни? Диде Галимхан. Без сиңа эндәштек тә монда чаптык, диде Рәүф. Кышкылыкка салам белән тышланган тәрәзәгә бактылар. Идә юк бугай, диде Ярмөхәммәт. Тагын ютәлләштергәләп, җай гына эшкә уздылар. Өй алдыннан ук фәкыйрьлек, мискенлек башлана. Сайгаклар күптән юылмаган, ишекләр калшайган, ябылып бетми. Идән ярыкларыннан өй алды астыннан җил исә. Ярмөхәммәт өй ишеген тартты. Алар берәм-берәм эшкә узды. Өй эче дөм караңгы иде. Аларның күзе тышта калган, шуңа күрә алар һич ни күрмәде. Халисә, син өйдәме? Диде Галимхан. Җавап юк. Халисә, бу без, диде Ярмөхәммәт. Бераздан күз ияләшә төшкәч күрделәр. Идән сайгакларының яртысы юк, алар урынында караңгы бас авызы ыржаеп тора. Ташландык өйдә булай ук котсыз булмастыр. Сәке такталары да юк, ян якта 2 кеше сыярлык кына урын калган. Шунда йыртык пишмәт, мендәр сымак 1-2 сәләмә ауный. Өстәл дә юк. Сәкедә бер ярык бадьян, кителеп беткән 2 агач кашык. Сайгакларны кыш көне утынга якканнар, диде Ярмөхәммәт. Рәүф стенадагы шөйләргә тотына бүлмәчкә узды. Сак булыгыз, монда да сайгаклар юк.
Біраздан бүлмә ішіннән Рәүфнең шымлы тавышы ишетелде. Астагы! Ул атылып бәрелеп бу якка чыкты. Анда Халисә асылынган. Коткарырга кирәк, диде Галимхан. Юк, ул инде... Рәүф кулларын бутап, нидер әйтергә теләде. Ләкин сүзен әйтә алмады, ул укшый иде. Рәүф өйдән тышка чыгып китте. Ярмөхәммәт бүлмәшкә керде, аның артыннан Галимхан да узды. Кече як сәке өстендәге бишек ыргагында Халисә асылынып тора иде. Ул ярым тезләнгән хәлдә. Аның чырае имәнгеч сурәттә иде. Кайчандыр карап туймаслык чибәр кызның йөзе шулай ямьсез булып чалшайган. Кызның йөзенә бакмаска тырышып, Галимхан бауны шишәргә дип сәкегә менде. «Тимә», диде Ярмөхәммәт. «Ярамый». Кече як сәкесе өстендә ат аунаган кебек. Ястык сүрүе йыртылган, каз мамыгы бүлмәне тутырган. Агач чиләкләре тәгәрәп ята, берсенең колагы китек. Уклау урталай сынык идәндә, бүлмәш тәрәзәсенең пәрдәсе өзелеп, йырткаланып беткән. Дуслар якты дөньяга чыкты. Рәүф чирәмгә яткан килеш һаман укшый, кыса, Галимхан да аппак, хәле китеп җиргә чүгәләде. «Силсәветкә әйтергә кирәк», диде Ярмөхәммәт. Галимхан белән Рәүф мунчада каты ис тидергән ярым миңгерәү кешеләрдәй алпан-тилпән атлап Ярмөхәммәткә иярде. Вәсилә кызның кара язмышы әллә ничек төзәлмәс җәрәхәт булып йөрәкләргә урнашкан иде. Халисәнең үлеме кинәт килеп керде сабыйлар бәгыренә. Бу үлем Вәсиләне кинәт оныттырды. Бер кайгыны оныттырыр өчен олырак кайгы кирәк, ахрысы. Өчесе дә дәшми генә барганда Рәүф абынып егылды. Ул «Алла-ла-ла-ла-ла» дип чырайын сытты. Аның тез күмәче ташка бәрелгән иде. Әрнү шул кадәр куәтле иде ки, Рәүф шул әрнүне басар өчен баш бармагын каты итеп тешләде. Шундый каты тешләде, хәтта Рәүфнең башы калтыранып торды. Әрнүе уза төшкәч карасалар, Рәүфнең теш эзләреннән кан ага. Бармактагы яра белән мәшгульләнеп, Рәүф тезен онытты. Бу авыртулар аны кире үз хәленә кайтарды, аның укшуы бетте. Рәүфкә хәл кергәндәй булды. «Карале», диде Галимхан, Халисәне җирләп кайткан көнне. Анда бүлмә эчендә бөтен нәрсә кырылып беткән. Асылынып үлгәндә кеше шулай бәргәләнә микәнни? Ярмөхәммәт дәшмәде. Ул Бәдәгылҗамал түти әйткәннәрне тәфсилләп искә төшерә иде. «Районнан чакыртырга кирәк, диде Бәдәгылҗамал түти Ярмөхәммәтнең анасына. «Бу Бәчили шуртымны беләмесең ул? Белсә дә дәшмәс, әллә үзе асылынган, әллә кеше аскан аны». «Шу, Бәдәгылҗамал», диде Хурлыгаян. «Үзләре белә торганнардыр. Алар шуның өчен куелган. Тикшерерләр, белерләр». Бәдәгылҗамал түти өйдә чит кеше булмаса да алак-ялак караңгылап алды да Хурлыгаян колагына пышылдады. «Бу җә Сабир мөртәт, җә Фәрхун тәресенең генә эше». Шул сөйләшүдән соң Ярмөхәммәт әйләнә дә кайта, Халисәнең үлеме турында уйлый. Аның сизгер күңеле нидер тоя, ни тоя, үзе әйтеп бирә алмый. Бүлмәштәге әйберләрнең тузып, бәргәләнеп беткәнлеге турында да күп уйлый ул. Асылынган кеше алай каты бәргәләнер сыман тоелмады. Сынык уклау, колагы китек чиләкләр аның сизгер игътибарын тарта. Милиционер Бәчили, куштан Фәрхун, Сабир тагын бер-ике пүнәтәй килеп, Халисәнең гәүдәсен төшерделәр. Асылынган кешегә Ясин да җиназа укуда не положено дип, Халисәне тиз генә җирләп тә куйдылар. Кайгысыннан асылынган и всё, диделәр бер авыздан. Хәтта иң беренче кем күргәнен, кем әйткәнлеген дә сораштырып тормадылар. Ни өчендер бик ашыгычлык белән күмәргә теләделәр мәрхүмәне. Шулай тоелды Ярмөхәммәткә. Олыгайгач бик күп сулар аккач кына Ярмөхәммәт ап-ачык аңлар. Халисәне көчләгәннәр, Халисәне үтергәннәр. Рәхимсез рәвештә яхшы кызны талаганнар. Халисә бичара җан ачуы белән хәлсез ач килеш сугышкан. Кешеләргә килүчеләргә агач чиләкне атып бәргән, уклау алып каршы торган, тырнашкан, тешләшкән, бәлки кычкыргандыр, җылагандыр, ялваргандыр, тәрәзә аша качарга омтылгандыр. Аны көчле куллар тәрәзәдән тартып алган. Аның газиз апасын 10 елга хөкем иттеләр. Шул кайгыдан хәле китеп ятканда, ялгыз өйгә мәкерле ният белән килеп кергән шәүләләрдән куркып, бәлки йөрәге ярылы язгандыр, бәлки кычкырырдай хәле дә калмагандыр. Шуларны аңлар Ярмөхәммәт.
Нигә шул вакытта Бәчили бездән сорамады икән? Нәрсәнең ничек, кайда ятканлыгыннан ук аңлап булган бит. Ялгыз өйдә көчләү үтереш булган. Үтереш булган. Ач сабыйны көчләп үтергән кеше җәзасыз калды. Җәзасыз дөньядан китәчәк. Исенә төшкән саен Ярмөхәммәт ачыргаланыр. 50-не тутырып, олы агайлар яшенә җитеп барганда, алар тагын өчәү — Рәүф, Галимхан, Ярмөхәммәт дәшмичә капка төбендә утырыр. Мул тормышта яшәгәндә оныгы туып, Ярмөхәммәт үзе бабай булгач, шулай өчесе бергә утырганда әйтер: Сабир белән Фәрхун эше бу дияр. Нигә без теге чакта бу турыда әниләргә әйтмәдек икән? Мин беренче күрдем, дияр 50 яшьлек Рәүф. Халисә ыштанының бер балагы аягыннан салдырылган ие. Икенчесе тез турысында эләгеп тора ие. Бала чакта башка килмәгән инде. Башыңа килсә нишләр иең, дияр Галимхан. Бу сүз Рәүфне битәрләү түгел иде. Шуңа күрә Рәүф җавап кайтармас. Ярмөхәммәт үз уеның дәвамын кычкырып әйтте. Фәрхунның маңгаендагы җөй уклау изе бит, җегетләр. Дөрес, диде Рәүф. Халисә асланганнан соң Фәрхун гел баш күзен бәйләп йөрде. Халисә асланганнан соң Фәрхун гел башын күзен бәйләп йөрде. Имеш урманда ботак тишкән. Сабирның кырынганда пәке кискән җүләре дә бик озак төзәлмичә йөргәнен хәтерлиләр, дуслар. Алары Халисә тырнакларының эзләре. Димәк, алар икәү булган. Төзәтә алмаслык яра, кире кайтара алмаслык заман. Җәзасыз калган җинаятьчеләр турында уйласаң, акылдан язарсың, валлаһи. Ярмөхәммәтнең уйлары Халисә фаҗигасы тирәсендә булса да, аннан читләшә барды. Шиша алмаслык мәсьәләдән ирекле рәвештә качу идеме бу? Әллә фәлсәфи фикернең үзеннән үзе үсүе, үзгәрүе идеме, билгесез. Ул башкаларга да ишетелерлек итеп: Гыйсметдин абзый, яңа йортының түшәменә бишек ыргага какканда, нинди изге, сөенечле уйлар уйлагандыр, диде. Якты өметләр белән корган тормышы шулай шелпәрәмә килер дип башына да китермәгәндер. Әле тумаган, хәтта ана карынында яралмаган, исеме дә билгесез Халисә туар. Аннан шушы ыргактагы бишектә тирбәлеп үсәр. Чибәр кыз булып, буй җиткезер. Шушы ыргакка ук асылынып үләр дип кем уйлаган? Өметләр баглап, хәләл көче белән җиткергән йорт-җир бер иясез үз урынында череп, нигезендә туфрак булсын дип кем теләгән? Кем каргаган? Ул ташландык йортка күчеп утыручы да булмады. Утынга ягарга да сүтеп алмадылар. Сабир, Фәрхун әллә ничә тапкыр әйтеп карадылар. Юк. Бу шомлы нигезгә утырырга теләүчеләр дә, тарттырып алып китүче дә табылмады. Еллар узгач, Ярмөхәммәт ул өйгә кереп караган иде. Берәвез сарган. Сырмалар череп туфракка әйләнгән. Терәүләре череп, түшәмнәр җимерелеп төшкән. Бүлмәчтәге әйберләр ничек калса, шулай черегәннәр. Ыргак та үз урынында, бавы да җепсел пәрәвезләргә әверелеп асылынып тора. Коточкыч, шым, аяныч, фаҗига. Барысы да бар. Бер каяда китмәгән гаделсезлек эзләре. Ямаулы ярык казанны гына кемдер урыныннан куптарып алып киткән. Казан урынын тыгыз җепсел сарган. Ярмөхәммәт тузанлы җепселләргә орынырга куркыпмы, эче тулы шым, сагышлы, фаҗигали өй иясен сискәндермәс өченме, бер урында бик озак басып торды. Шушы мич авызыннан кайчандыр кап-кайнар бәлешләр, чыжылдап торган табалар, көр ишле гаилә табынына чыга торганнар. Берсеннән берсе матур кызлары, җегет булып җиткән уллары белән бәхетле Гыйсметдин, бәхетле Сәрбиҗихан киләчәккә ымсынып яшәгәннәр, мәрхүмкәйләр. Хәзер нәселләре юк. Нигез корыган, тузган. Кем гаепле соң дигәндәй, кирегә әйләндерелгән сорау билгесе булып, түшәмгә борып кертелгән бишек ыргагы җимерелеп төшәр вакытын көтә. Җиңү.
Сугышның соңгы кышы бик авыр килде. Йончылган бәндәләр тагы да йончылды. Маллар ачтан интегә, сыерлар күтәрәмгә калды. Бичараларны бау белән бәйләп, ферма өрлегенә асып куйдылар. Малларга түбә саламнарын ашатып бетерделәр. Хуҗалык маллары да тәмам эштән чыкты. Орлыкка дигән бәрәңгеләр ашалып бетте. Киптергән алабута да төкәнде. Инде өзелдек, беттек дигәндә генә тагын яз килде. Хайваннар да, кешеләр дә әле генә борын төрткән яшел кыякларга ябырылды. Күчеп килгәннәр ашый дип, гөмбә ашап, аръякта әбиле-кызлы ятимәләр агуланып дөнья куйды. Былтыргы арыш чүмәләләре урынында кыелган арышны ашап үлүчеләр дә булды. Тилебәрән ырлыгы ашап 3 малай җүләрләнде. Бичаралар үзләрен үзләре белештерми, авызларыннан күбек агызып, күз алмалары зурайып, буыннары тоталмыйча йөрделәр. Җиңү якынайганы сизелсә дә, халык билгесез бер шомлыкта яши иде. Ашарга ярамаганны белсәләр дә, тагын берничә бала бүре җиләге ашап, башлары әйләнеп кыса-кыса күзләре атылып чыга язды. Ашасаң да үләсең, ашамасаң да үләсең. Имәнгеч хакыйкать иде бу. Шул елны Валия белән Фагыйлә апа районнан американ паюгы алып кайттылар. Паюкны Сабир белән Фәрхун үзебез бүләбез дигәннәр иде дә, Валия каты итеп: "Паюкны иң башта хәлсез балаларга бирәбез", диде. Калай савытлар, матур шарфлар, күлмәк ыштаннарны укытучылар мохтаҗларга тигез итеп бүлделәр. Консерва дип аталган бу калайларның матурлыгы балаларны шаккатырды. Ялтырап торган кагазьләрдә диңгезләр, таулар, шарламалар төшерелгән. Әллә нинди әкияти дөнья иде бу калай савыт кагазьләрендә. Балык, иттән бушагач, бу матур калай савытлар һәр өйнең түренә гөл савыты булып менеп утырды. Боз китеп, беренче тақыр төшүгә кичке уеннар башланды. Әлсерәп, йончып эштән кайта халык. Үз каралтысында бөтерелә. Көтү кайтып, мал-туар абзарларга кергәч, олапалар, әбиләр кул эшенә тотына. Оек баш, мамык шәл бәйли. Кызлар чигү чигә. Тәрәзә кашагалары, кулъяулыклар, шилтәрләр. Яшь җилкенчәк таллыкта җыела. Түбән эштә бер уен, югары эштә икенче уен, аръякта өченче уен. Аръяк дип Зәйшәнең аргы ягындагы 2 урам санала. 3 уен берләшеп куйгандай бер вакытта башлана, бер вакытта тарала. Уен бетер алдыннан кемдер әче итеп сызгыра. Шушы хәбәр бөтен таллыкларга барып ирешә. Янәсе, кайтыр вакыт җитте. 3 уен бер юлы таралганда, Ярмай урак авылы шаугыр килеп тора. Һәр гармунчы гармунын катырак тартып уйный, һәр җырчы тамагын киеребрәк җырлый, һәр сызгыручы әчрәк сызгырырга тырыша. Җегетләр кочаклашып, зәңгәр тавышлар чыгарып җыр суза. Кызлар шәрелдәшә, җегетләр айгылдашып көлә. Уен таралганда хәтта әтәч кычкырган, этләр өргән тавышлар да ишетелми. Һава, дөнья, авыл өсте бары тик гармун җыр, җегетләр кызлар тавышы өчен генә яратылган диярсең. Каян килә бу дәрт? Каян килә бу көч? Тамаклары ярымаш, өсләре дә ярым ялангач, эш белән иза чиккән яшьләр каян ала бу куәтне? Аптыраш. Кайдадыр дөнья актарыла. Меңләгән кешеләр 1 минут эчендә үлеп бетә. Кемнеңдер атасы, абыйсы шушы сәгатьтә үлемгә бара. 4 ел буена бу җегетләрнең, бу кызларның юньләп ашаганы, юньләп йоклаганы юк. Иңрәеп эшләү аларның көнен дә, төнен дә ала. Каян килә соң бу дәрт? Каян килә бу куәт? Җырлыйлар, бииләр, сөяләр. Бичара Нәдерша булып, Нәдерша да җегет хисабында йөри. Түбәтәен колагына хәтле кыңгыр салып, уенга кергән була, биегән була. Ярмөхәммәт яшендәгеләр дә инде уенга төшә башлады. Буйлыраклары кыз тота, аулак өйләрдә кыз белән йоклый. Ярмөхәммәт ачык хәтерли. Бер тапкыр кичке уенда Нәдерша Валиягә атап җыр чыгарды. Түгәрәк уртасына Валия чыккач, тамак киереп Нәдерша җыр башлады. Валия Алия шул, гөл яфрагын ия. Матур кызлар күп дөньяда, җанкаем сине сөя. Валия да каушап калмады. Аклы ситса төс яратам. Аппак күлмәк киямен. Әйтми генә йөри идем, мин дә сине сөямен. Бик матур килеп чыкты бу кара каршы җыр. Көтелмәгәнрәк булды бу. Нәдершаның Валия кебек фәрештәгә җыр багышлавы да мөгъҗиза. Алыптай фронтовиклар да Валиягә сүз катырга кыймый. Нәдерша булып Нәдерша аңа җыр багышласын әле.
Валиянең кинәт кенә җавап җырлавы, мин дә сине сөямен дип әйтүе дә могҗиза булды. Кемдер рәхәт итеп көлде. Янәсе, Нәдерша шаярып җырлады. Валия шаяруга каршы шаярды. Кемдер дәшмәде, бәлки Валиянең чынлап җырлавы булгандыр. Ләкин Ярмөхәммәт Нәдерша белән Валияне янәшә күз алдына китерә алмый. Уен таралды. Бичара Нәдерша Валиягә ияреп, Зәйтүнә түтиләр капкасына чаклы кайткан. Эх, Нәдерша, Нәдерша, дигән Валия. Минем ирем бар, мин аны көтәм, үпкәләмә, Нәдерша. Чыннан да, Валиянең атна сайын солдат хаты алганын бөтен авыл белә иде. Шуңа күрәдер инде фронттан кайткан җегетләр дә аның янына килергә базмыйдыр. Бу Валияне аеруча сөю, аеруча хөрмәт итү. Валияне изгегә сынау билгесе иде. Ире сугышта йөри, үлем эчендә. Көтсен тугры хатын. Моңа сокланырга гына кирәк. Ярмөхәммәт әнә шулай аңлады Валиянең бүгенгә кадәр ялгыз йөрүен. Нәдерша бичара буе җитмәс нәрсәгә тәмгысын сузган шул. Ярамаган моңа үзебезнең авыл кызлары. Валиядән шаярып кына булса да шундый җыр алгач, ышангандыр Нәдерша. Баксаң, Валия ул җырны күрше кызларыннан өйрәнгән булып чыкты. Валиянең Нәдершага шундый җыр җырлаганын ишеткәч, Ярмөхәммәт гаҗәпләнгән иде. Дөресрәге көнләшкән иде ул. Валия белән Нәдершаның капка төбендә нәрсә сөйләшкәннәре авылга таралгач, Нәдерша бик нык үзгәрде. Аны танырлык түгел иде. Авыз күтәреп сүгенүче, тамак киереп акыручы, ямсыз-тәмсез сүзле Нәдершаны алмаштырганнармыни. Иңенә авыр кайгы төшкән ирдәй, салмак аз сүзле булып китте ул. Рикәкәгә камыт суктырганы өчен Ярмөхәммәт аны бригадир Хәсәнша белән бергәләп бик каты орышкан иде. Җыр вакыйгасыннан соң Ярмөхәммәт аны кызгана башлады. Шул ук вакытта Нәдершаның төп башына утыруы аңа куаныч китерәме әллә? Еллар узгач, ир уртасы булгач, Ярмөхәммәт тагын бер уйлар бу турыда. Уйлар да тагын бер сөенер. Валия мәхәббәтнең үзе булган ләбаса. Әнә шул малай килеш укытучысына гашык булганы өчен сөенер ул. Бу илаһи мәхәббәт булган икән бит. Җиңгү язы коры килде. Чәчүнең соңгы көне иде бугай. Апалар Ярмай авылының ерак басуында кайтмыйча эшлиләр. Әбәтне шунда ашыйлар. Валия дәрескә керде. Ни гаҗәп, бүген ул гадәттәгечә исәнләшмәде. Аның йөзендә шатлык уйный. Үзе елмая, үзенең күзләре яшь белән мөлдерәмә тулы. Күзен йомса, яшьләр тәгәрәп чыгачак. Укытучы апаларының җылаганын балалар күрәчәк. Бөтен укучылар Валиягә карап көтә. Нидер булган, апа нидер әйтәчәк. Валиянең керфекләре лачын канатларыдай бер талпынып алды. 2 яшь бөртеге тукталып та тормыйча, тиз генә тәгәрәп идәнгә тамды. Балалар, диде ул калтырауык тавыш белән. Балалар, Берлинны алганнар. Полная капитуляция. Шулай диде дә Валия 2 учы белән битен каплады. Өстәл янына утырды. Кемдер кычкырып җибәрде. Хура! Җиңү! Искә түбәтәләр очты, букчалар чөелде. Малайлар нишләргә белмичә, бер-берсе белән сугыша, кызлар бер-берсен кочаклый. Балалар ишек алдына ургылды. Укучылар ташкыны мәктәптән бәреп чыга. Кемдер бырга акырта, кемдер ярык барабан кага. Укытучылар нидер әйтә, аларны берәү дә ишетми. Фәрзәхетдин абый каты итеп кычкыргач кына тавышлар тына төште. Сафланыгыз, балалар, диде ул. Сафланыгыз. Балалар кыеш-мыеш рәткә тезелде. Укучылар, диде Фәрзәх абый. Бүген безгә җиңү килде. Данлы Совет армиясе хыянәтчел фашистик Германия гаскәрләрен тулысы белән тармар итте. Тантаналы бу җыелыштан соң бер төркем укучылар ерак басуга җиңү хәбәрен илтә китте. Ярмөхәммәт җыелышта Валияне күрмәде. Ыгы-зыгы арасында ул мәктәпкә керде. Валия әле һаман шунда утыра иде. Кеше кергәнен сизеп, ул тәрәзәгә борылды. Җылаудан шешенгән йөзен яшерергә теләде ул. Ярмөхәммәт юк йомышны бар итеп, парт астыннан нидер эзләгән булды. Юатасы килеп укытучысына эндәште. Валия апа, сугыштан кайта башларлар инде, диде. Синең ирең Виктор абый да, минем әткәй дә кайтыр. Валия кинәт борылды, күзен Ярмөхәммәттән алмыйча. Кайтырлар, кайтырлар, диде. Кайта башларлар. Синең атаң да, минем Виктор да. Шул мәлне әллә ни булды.
Валия Ярмөхәммәтне шашып күкрәгенә кысты, аннан үз яңагын Ярмөхәммәтнең битенә терәде. «Кайтырлар!» дип пышылдады үзе. Валия кычкырмыйча гына җылы иде. Аның үксеп, аунап җыларга теләгәнен Ярмөхәммәт сизде. Ләкин Валия куәт белән бәреп чыгарга теләгән үксү гайрәтен бугаз төбендә тотып торырга көч таба. Ә үзе аның саен Ярмөхәммәтне ныграк кыса. Ярмөхәммәт бу сәерлекне берничек тә аңлата алмады. Биек шатлык, җиңү хәбәре килде. Шатлан, сөен. Шатлык эчендә шушындый җан сыкрауы булып күз яшьләре тама. Ярмөхәммәтне кочаклап җылаганда, укытучы Валия иренең дә, Хисбулла солдатның да исән түгеллеген белгән булган. Белгән, әйтмәгән. Үз кайгысы өстенә Ярмөхәммәтләр ыруына килгән хәсрәтне дә күтәрергә аңа кем кушкан? Вакытында әйтсә, бер юлы үтәр иде. Озак яшереп тоткан саен кайгы олая барып, авырая барып, кинәт гаилә өстенә ишелер дип уйламагандыр шул бичара Валия. Айдаш баба үлемен авыр кичергән гаиләгә тагын ата үлеме турындагы кагазны күрсәтергә курыккандыр инде. Шуңа күрә ул бер ялгызы ике кара кайгы уртасында калырга ихтыярый риза булган. Ихтимал, Валия ул чакта Хисбулла солдатның үлеме турында әйтмичә дөрес эшләгәндер. Валиянең гаиләгә кайгы китерүче кыяфәтендә каласы килмәгәндер. Зөләйха. Күчеп килгәннәр әкренләп туган якларына китә башладылар. Тилшә Типун Ковальчук та 3 ел буена җыйган байлыгын төяп, Чаллы пристанена китте. Председатель Сабир аны айгыры белән үзе озатып куйды. Күчеп килгәннәрдән берәү генә китмәде. Укытучы Валия Валентина Галай. «Туган җирләреңне бер дә сагынмыйсыңмыни? Нигә илеңә кайтмыйсың?» дип сораган аннан Зәйтүнә түти. «Эх, апа», дигән Валия. «Сагынмаган кая? Бик тә сагынам. Ләкин безнең авыл юк шул. Анда хәтта җимерек өйләр дә юктыр инде. Ирем Виктор анда кайтса, мине табалмас. Урамнар да, йортлар да юк. Мин аңа бердән-бер адресым, сезнең авыл адресын җибәреп тордым. Моннан китсәм, ул мине эзләп шушында кайтыр. Очраша алмабыз дип куркам. Яшим әле, Зәйтүнә апа. Аннан соң яраттым мин сезнең авылны. Яхшы кешеләрсез. Яманнары тиздән койрыкларын кысар. Сугыш бетәр, Аллаһ боерса. Җиңүдән ирләр кайтыр. Фәрхуннар Сабирларны алар порядокка китерер. Шулай булырга тиеш иде. Ләкин әле Фәрхуннар, Сабирлар озак еллар рәхәт сөрер. Озак еллар ятимә солдаткаларга баш булыр. Озак еллар алар колхоз дәүләт милкен үз милекләре белән бер итеп яшәр. Ә ачтан үлмәс өчен, җан саклар өчен кешелдән бер уч орлык алган тол хатыннарны, япь-яшь кызларны тотылган урында ук мәсхәрә итәрләр. Мәсхәрәгә риза булмаганнары еракка озатырлар. Авылда карт-коры байтак. Бала-чага да ишле, хатын-кызлардан күп нәрсә юк. Сугышка алынмаган гарип-гораба, тилемсәләр дә җитәрлек. Шулар өстенә фронттан аксак-туксак чулак-чукраклар кайта. Авыл күзгә күренеп гарипләнә. Бер юлы 253 баһадирын озаткан авыл берән-сәрән кайтучыларын көтә. Тол хатыннар, ятим балалар, эштә булса эшеннән аерылып, Чаллы юлына карый. Көннәр буе, җәй буе күзләре күгәргәнче Чаллы ягына каерылып карыйлар бичаракайлар. Чаллы пристане тулы халык. Кайтучыга караганда каршы алучылар күбрәк. Монда очрашу шатлыгы да, югалту кайгысы да, хәбәрсезлек фаҗигасы да бар да бар. Бу мөхитне сөйләп аңлатырлык түгел. Һәр сабый, минем әти түгел микән дип, пароходтан чыккан солдатка ташлана. Һәр хатын, ирем түгел микән дип, һәр солдатка өметләнеп карый. Ире кайтканнар, атасы кайткан сабыйлар, бүтәннәрнең кайгысын онытып куана, бәйрәм итә. Өметләре өзелгән сабыйлар салмак кына тарала.
Икенче пароход килгәнче, дөнья беразга тынып кала. Борылмада пароход күренүгә, халык дәррәү урыныннан кузгала. Өметләр тагын пароходка таба сузыла. Бер мизгелгә генә булса да, мондагы кешеләр барысы да бер тигез. Барысының да өметләре бер дәрәҗәдә. Фронтовиклар төялгән пароходтан да сөекле нәрсә булды микән ул чагында? Пароход бәхет төяп килә. Әкрен килә. Ни өчен шулай әкрен йөри пароходлар? Түземсезлектән йөрәкләре ярылыр бу кешеләрнең дип уйламый микән ни соң ул пароход капитаны? Күпме кайгы-хәсрәт, күпме үлем күргән ирләрне төяп бик тиз йөри алмас шул. Пароход уң якка янтайган, бөтен солдатлар да пристань ягына чыгып култыксага тотынган. Алар да ашкына. Төшеп йөзәрдәй булып кайта торганнардыр җанкисәккәйләр. Чаллы элеваторына икмәк китерә килгән Ярмай авылы хатыннары да мәш килеп торган пристаньга төштеләр. Ләкин Ярмайга кайтучы булмады. Шау-шулы, кычкырыш-җылаш көлешләре, пароходның моңсу тавышлары белән Чаллы артта калды. Быек хатыннар кул арбасы сөйрәп, дәшмичә генә кайта. Ярмөхәммәтнең анасы Хурлыгаян алда, аның артыннан Зәйтүнә түти атлый. Башка хатыннар әллә кайчан ярты юлга җиткәннәрдер инде. Алар пароход көтмәенчә кайтып китте. Ире кайтканнар, үле хәбәре алганнар пристанда калмый. Зәйтүнә түти Хурлыгаянга иптәш булыр өчен генә калган. Аның ире сугышның беренче көнендә үк халак булган. Зөләйха да сөйгән җегетен көтә. Чаллыга килгән саен пристанда озак утыра. Бер-ике пароход каршыламыйча кайтып китми. Зөләйха ашыкмый. Йөк тартып килүдә ачлык та аның хәлен алган. Бигрәк тә сөйгәненнән хәбәр булмау аны изгән ахрысы. Ул буш арбасын көчкә-көчкә сөйрәп кайта. «И, замана!» — диде Хурлыгаян Зөләйхага ымлап. «Бигрәкләр дә өзгәләнеп көтә инде Габделхаин. Булса да булыр икән. Сугыш башланасы көнгә туйлары билгеләнгән иде. Туй табыны озату мәҗлесенә әверелде дә куйды. И, бәргәләнде инде бичара Зөләйха. Алмашына дип торабыз». Башта көлде, аннан Габделхаин кочаклап җылады. Габделхаинның китәр вакыты җитте. Башкалар инде Калдау күпер янында. Бу Габделхайны җибәрми. Каерып алдылар. Габделхай да нишләргә белми, Зөләйхасыннан ычкынып арбага сикерде. Атлар чабып китте, Зөләйха йөгерә. Мин дә сугышка барам дип җылый, бәргәләнә. Күпергә чаклы йөгереп барды. Җитәкләп алып калдылар. Бигрәк читен айрылдылар бәгыркәйләрем. Габделхай арбага басып, ак борын тавында күмелгәнче кул булгап китте. Зөләйха белән Габделхай мәхәббәте Ярмай халкы өчен генә түгел, тирә-яклар өчен дә үрнәк икәнен Ярмөхәммәт сабый килештә сизенә иде. Аларның сөешеп йөргән заманнарын ул томанлы гына булса да хәтерли. Зөләйханың атасы сугышка чаклы ук чирләп үлгән, анасы белән икәү генә калган. Ихатада ир-ат булмаса да, Зөләйханың тырышлыгы аркасында алар фәкыйрь яшәмәде. Аның уңганлыгы халык теленә күчкән. Әнә, Зөләйхага кара, җир җимертеп эшли. Әнә Зөләйха кебек бул, аңа эш җиткезеп булмый. Зөләйха кебек ак итеп берәү дә кер юа алмый. Зөләйха суккан паласлар кебек паласлар базарда да юк. Үз эшләрен эшләп бетереп, күрше кыланга ярдәмгә атылуларын кеше сөйләп, мактап туя алмый. Могҗиза инде ул Зөләйха, могҗиза. Ярмайның иң мактаулы кызы Зөләйха булса, иң кәттә җегете Габделхай санала. Анысы да нәкъ менә Зөләйхадай уңган, ярдәмчел, кеше күңелле. Ярдәм сорап килгән кешегә юк димәс. Үзенә авырлык килсә килер, әмма барыбер мохтаҗ кешенең сүзен аяк астына салып таптамас. Холык-фигыльләре белән генә түгел, Зөләйха белән Габделхай төс битләре белән дә бер-беренә бик охшаш иде. Буларны Тәңре үзе никахлагандыр. Шул кадәр дә пар килсәләр дә килерләр икән, ди торган иде Айдаш бабада. Була шундый затлар. Андыйларны һәркем сөя, һәркем аларга хөрмәт белән карый. Зөләйха белән Габделхай да нәкъ шундый бәхетле затлар иде. Аларга сокланмаган кеше юктыр авылда. Әллә ничек, кеше үпкәләмәслек итеп килешеп, матур рәвештә ярашып яши белә иде бу ике гашыйк. Авылның дырфа кешеләре дә аларга авыр сүз әйтми, алар турында яман сөйләми. Кан кардәшләр булмаганнар да аларны үз итә, туганына караган кебек якын карый. Бу ике саф күңелнең туй мәҗлесенә бөтен авыл чакырылы иде.
Урамлап туй узгармакчы булдылар. Муллык бар иде, Аллага шөкер, халыкның күңеле кер иншалла. Аларның бәхетенә ни дә булса комачаулар дип һичкемнең уена килмәгәндер. Шулай да алар турында сүз чыкса, карт-коры «Тфу-тфу, әстәгъфирулла, күз тия күрмәсен» дип әйткәли. Габделхәй фронтка киткәч, Зөләйха алмашына язды. Ул сагышлы халәтеннән чыга алмады. Эштә дә салмакланды, элеккеге кебек ут өйертми, сабыр гына эшли. Шулай сагышлана торгач, ул моңарчы беркем дә ишетмәгән җыру җырлый башлады. Авылның колагы торды. Һәр көн, һәр кич Зөләйхалар ишегалдыннан яңа көй агыла. Авылның атаклы гармунчылары бу көйне тиз арада отып, өздереп уйный да башладылар. Үзе җырлаганда Зөләйха сабыр була. Берәрсе гармунда шул көйне уйный башласа, Зөләйханы тыеп булмый, җылый. Көпә-көндез Габделхәй җаныкаем дип саташа башлый. Шулай бер вакыт Зөләйха белән Габделхәй турында сүз чыккач, Айдаш баба әйткән иде. Җете кызыл тиз уңар, койрыклы йолдыз да артык якты, тиз сүрелә. Хәерлегә генә булсын инде. Бабасының яманлап әйтмәгәнен Ярмөхәммәт белә, ләкин бу сүзләргә нинди авыр мәгънә салынганлыгын Ярмөхәммәт коточкыч фаҗига булгач кына аңлар. Чыннан да, Зөләйха олы сөю белән сөйгән икән Габделхәйен. Мәҗнүндәй җүләрләнер дәрәҗәдә җаны белән бөтен асылы белән сөйгән икән ул. Сугыш беткән елның көзе килде. Кама суы шакыраеп катты, пароходлар туктады. Авылда хәбәр таралды. Имеш сугышчылар Чугунскийга хәтле тимер юл белән кайталар икән дә, Алабуга турыннан боз өсләтеп, Бәткегә чыгачаклар икән. Төш вакытларында Зөләйха Ярмөхәммәтләргә керде. Күзләре зур булып ачылган, исәнләшергә дә онытып, ул: «Хурлыгаян апакаем, Габделхәем Чугунскийга кайтам, Бәтке бозы аша чыгабыз дигән. Синең дә Хисбуллаң кайтмасмы? Әйдә, зинахар өчен Бәткегә китик», дип ярым шашкан кыяфәттә ишекле-түрле йөренә. Хурлыгаян: «Төш авышты бит инде, төнгә каршы», дип сүз башлаган иде дә, Зөләйха аны кочаклап ялвара башлады. «Хурлыгаян апакаем, түзәрлегем калмады, шашам бит, бармасам үләм бит мин. Чугунскийга кайтып җиткәч, монда кайтыр инде ул, Алла боерса. Әллә сабыр итәсеңме, Зөләйха?» Шулай дисә дә, Хурлыгаян риза иде инде. «Әйдә, улым, син дә иптәш булырсың, ул хәтле җирне баргач, Алабуга базарына да сугылып чыгарбыз. Бабаң ясаган теге чабатыларны алып төш, мин сатарга бияләй алып барырмын. Мин сезне тегермән янында көтәрмен», дип Зөләйха чыгып йөгерде. Кар салмаган катканаклы юлдан бара-бара чабаталар чәчәк атты. Эчендә җеннәр утырадыр, валлаһи, Зөләйха аруны белмичә юырта гына. Ярмөхәммәтнең анасы: «Ярты юлга җиткәч, мәләкәскә кереп чәй эчеп чыгарбыз», дигән иде дә, Зөләйха ишетергә дә теләмәде. Караңгы төшкәндә Бәтке ярына килеп җиттеләр. Кама өсте шып-шыма пыяла боз. Алабуга ягыннан берән-сәрәнләп тә, төркем-төркем булып та солдатлар кайта. Аргы якта кара күч булып солдат җыелган. Барысының да аркаларында биштәр, кулларында чемодан. Бу якта хатын-кызларның чуты-кырые юк. Ат җигеп килгәннәр дә бар, хәтта бер машина да күренә. Кемдер сыерын, үгезен җиккән, шаулашалар. Теге якта да чуалыш бара ахрысы. Баксаң, теге яктан да, бу яктан да милиционерлар бозга кертми икән. «Ярамый, приказ, барыгыз өегезгә кайтыгыз, караңгы төшә, иртәгә такталар, баулар алып, спасательный отряд килгәч чыгаралар», дип аңлата начальник. «Барыгыз, бар, мунча ягыгыз, бәлеш сала торыгыз, иртәгә көндез кайтып җитәрләр». Ләкин берәү дә кайтып китәргә теләми. Шулай тарткалаша торгач, караңгы төште. Бәтке урысларына кереп, җылынып чыга да халык яңа ярга килә. Шул чак Зөләйха әчитеп кычкырды: «Һей, Габделхәй!» Аргы яктан да тавыш килде: «Зөләйха!» Ни булганы да аңлашылмый калды. Милиционерлар борыны төбеннән Зөләйха атылып боз өстенә чыкты. «Габделхәй!» дип кычкыра үзе. Үзе тая егыла каршы ярга таба йөгерә. Каршы ярдан да бер гәүдә аерылды. Бу Габделхәй абый иде. «Зөләйха!» дип кычкыра-кычкыра солдат бозга сикерде. Кемдер аны туктатырга теләде. Габделхәй бер селтәнеп аны читкә этте. Зөләйха артыннан да ике милиционер бозга керде. Аларның күн итекләре тая,
Һич йөгерә алмыйлар. «Туҡта, туҡта!» дип аҡыра бер милиционер. «Анда җылым, боз юҡа!» Ғәбделхәйнең дә кирза итекләре тайып китте, ул йығылды. Үрмәли барды да, йәнә аяҡланды. Зөләйха да юл уртасында йығылды ахрысы, ләкин ул тора алмады, боз җимерелде. «Ах!» дип ҡышҡырҙы кемдер. «А!» дип ике яр берҙән сыҡрап ҡуйҙы. «Зөләйха!» дигән үзәк өзгөч тауыш ишетелде. Зөләйха боз ҡырына тотонды, аның шәле боз өҫтөндә ҡалған. Яулығы җылым өҫтөндә күренә. Ғәбделхәй җылым ҡырына килеп, Зөләйхаға ҡулын сузды. Ике ҡул мәңге айырылмаслык булып беректе. Ике яҡта да ҡышҡырыш, командалар, сүгенеү ишетелә. Ҡараңғы ҡуйырып килә. Боз өҫтөндә ни булғаны ашыҡ күренмәй. «Бау! Бауға йөгөрөгөз! Ҡолға кирәк!» дип аҡыра начальник. «Назад! Назад!» Ҡараңғы эшеннән су шапылдағаны ишетелә. Ҡара ҡушҡыл җылым ауызын, аның янындағы шәүләне генә бер шәйләп була. «Эй вы, там живы!» дип ҡышҡыра начальник. «Помогите!» дигән тауыш ишетелде. «Держитесь, солдат, держитесь! Хәзер бау китерәләр!» Начальник милиционерларға, халыҡҡа ҡарап. «Где веревка? Еммать, где жерть? Живо!» дип аҡыра. Ғәбделхәй тағын бер-ике тауыш бирҙе дә, тончыҡҡандағы кебек бығырҙап тынды. Җылым янында хәрәкәт бетте. Фонарь да, таҡта да, бау да килде. Таң атҡансы халыҡ таралмады. Кешеләрне ҡауышу түгел, җылымға җимерелеп төшкән Зөләйха белән Ғәбделхәй яҙмышы борчой иде. Таң атҡанда күренде. Җылым ауызы зурайған. Батыусылар тотонған сайын кителә барған. Җылым өҫтөнән җиңел бу күтәрелә. Җылым ҡырында Зөләйха шәле сузылып ята. Кама буйында шымлы тынлыҡ. Теге яҡтағы солдатлар да, бу яҡтағы солдаткалар да ҡатып ҡалған. Һәр кемнең жаны жылы иде. Суғыштың беренче көнөнән китеп, Берлинға хәтле барып та исән ҡалған солдатның өйөнә ҡайтып җиткәс шулай һәләк булыуы, 4 йылның йылын йылға, айын айға, сәғәтен сәғәткә санап көткән бишара йәш хатын Зөләйханың шулай мәғнәсез үлеүе бөтөнөсөн тораташҡа әйләндергән иде. Иң ауыры Хурлығаян җилкәсенә төштө. Ауылға ҡайтып ул ни дияр? Фажиғәләрне күп күрҙе халыҡ. Үлемен дә, ғәделсезлеген дә күп татыды. Афәткә күнегә халыҡ. Әммә Зөләйха белән Ғәбделхәй ваҡиғасын ишеткәч, тетрәнмәгән кеше ҡалмады. Син саҡлай алмағансың, син фәлән итмәгәнсең, төгән итмәгәнсең дип, Хурлығаянны ғәйепләүселәр дә булды. Дәшмәде Хурлығаян андыйларға. Бишаралар ни әйтергә сүз тамалмаған, бишаралар ни әйтергә сүз табалмағаннан, аҡылға сыймый торған фажиғаны җиңел генә кисерә алмағаннан әйтелгән сүзләр икәнен Хурлығаян яҡшы аңлай. Ғәйепләмәде ул андыйларны. 10-ар, 20-шәр, 30-ар йыл узғач та, ни ҡараған саҡчылар, ауыз ачып кеше батырғаннар бит, дип һәр даим уфтанырлар. Үкенечле үлем һәр ваҡыт артыннан үкенечле сызланыу ҡалдыра. Зөләйханың җырына тағын бәйет өстәлде. Аның җырын да, бәйетен дә ауыл халҡы һаман онотмай. Соңғы сулышым җиткәнгә боз өҫтөнә атладым. Кама сулары бик салҡын, җылытсаны аппағым. Ил өҫтөнә ингән ҡайғылар бәлки онотолор да, ә Зөләйха белән Ғәбделхәй мәхәббәтенең фажиғасын истән сығармаслар. Жүләр Нурлый. Ике 253 ир озатып ҡалған ауылға 29-ы ҡайтты. Аларның да яртысы ғарип. Сибғатулла абзый исән ҡайтып, 2 атнада йәши алмады мәрхүм. Яралары ачылып үлде. Шәйәхмәт абзый да аяҡ сөйәкләре бозолоп, донъядан тиз китте. Ауыр яралыларны зират берәм-берәм үзенә ала торҙо.
Сау тазаларны саны китсәң, оннан артмас. Исәннәр үлгәннәр өчен эшли. Анда-санда яңа буралар ялтырый, кичләрен гармуннар күбрәк уйный. Аулагыйлар, мәчет клубтагы уеннар кызыграк, шаулырак уза. Кайткан шәпкә җегетләр орден медальләрен тагып, гимнастерка төймәләрен, каеш аелларын көл белән, ком белән ялтыратып, әллә кем булып йөрделәр дә, погон медальләрен салып, гимнастеркаларының җиңен сызганып, кулларына чалгы балта тоттылар. Күбесенең медальләре авыл җүләре Нурулла түшенә менеп ябышты. Һәр авылның бер җүләре була диләр. Хәер, җүләр сүзенең нинди мәгънәдә әйтелүенә карап йөри торгандыр ул җүләрлек. Туганда ук акылы зәгыйф булган кешене җүләрләр рәтенә кертергә ярамыйдыр. Нишләп җүләр булсын ул? Мәхлук бер авыру бәндә. Җүләрләр акыллылар арасында гына була. Авылда җүләрләр күп булса, бер кайгы. Бер җүләре дә булмаган авыл тагын да яманрак. Бер җүләр дә булмаса, акыллыларның акыл микъдарын үлчәү өчен кем белән чагыштырасың? Бәс, авыл җүләре ул акыл үлчәме булып чыга түгелме соң? Бер җүләр дә булмаса, кешеләрнең барысы да акыллы дип тә кистереп әйтеп булмый. Бәлки, алар бөтенесе дә җүләрдер. Шуңа күрә кешеләрдә сәер бер теләк туа. Җүләр юк икән, аны табарга кирәк. Җүләрне кешеләр үзләре ясый. Ярмай авылының бичара Нурулласы да җүләр түгел. Кешеләрнең әнә шул сәер теләге аркасында ул җүләрләр рәтендә йөри. Кайсыдыр мәгънәсезе Нурулла турында мыскыл такмагы чыгарган, бүтән мәгънәсезләр аны күтәреп алган. Олылар алай ярамый дип кимсетмәгәннәр. Сабыйлар аңламаганнар. Нурлый Нурмадан, Нурмаданын юмаган. Нурмаданын юар иде, кымганда су булмаган. Кымганда су булыр иде, тутасы суга бармаган. Тутасы суга барыр иде, чабатасы булмаган. Чабатасы булыр иде, Нурла чабата ясамаган. Нурла чабата ясар иде, курыслары булмаган. Курыслары булыр иде, Нурла урман бармаган. Нурла урман барыр иде, чабатасы булмаган. Чабатасы булыр иде, Нурла сатып алмаган. Нурла сатып алыр иде, бер тәңкәсе булмаган. Бер тәңкәсе булыр иде, Гитлер сугыш башлаган. Нурулла үртәгәннәрне куып алып китә. Шуртаннан качкан вак балыклар кебек балачага як-якка сибелә. Җылый-җылый йөгерәләр. Үртәгәндә кызык, алып хәтле гәүдәле Нурулла артыңнан куса, ни буш җыларсың? Тотса чиертеп тә үтерә ала бит ул сабыйларны. Ат белән узыша торган озын ботлы Нурулла сабыйларны ике сикерүдә тота. Әнә бу юлы да Альбертны эләктерде. Альбертның төсе качкан, күзендә курку. Нурулланың карашында ачу, авызыннан селәгәе күренә. Бала башы чаклы йодрыгы белән уңайсыз итеп ул Альбертка кизәнде. Альберт чырылдап кычкырды. Нурулла сукмады. Суга алмый ул кешегә. Черки кебек бер өзлексез үртәселәр генә куа башлый. Нурулла Альбертка карап торды да кызганды бугай. Әллә Альбертның чырылдавыннан үзе курыкты, иләс-миләс атлап китеп барды. Ул яраграк китү белән балачага тагын такмакларга тотынды. Нурлый Нурмадан, Нурмаданын юмаган. Нурулла кебек куәтле кеше тирә-юньдә юктыр. Анасы аңа кием ярата алмыйча аптырый. Теккәне кыскарып беткән, яңасына рәт юк. Бишмәтеннән шәрә беләге күренеп йөри, кыска балагыннан кызыл балтырлары күренә. Җәй көне дә, кыш көне дә ул гел бер киемнән. Ни гаҗәп, беләге дә, балтыры да эшеми. Нинди генә авыр эш булса да Нуруллага кушалар. Өмә булса, иң беренче аны чакыралар. Имәннең төп буен ул бер үзе урманнан тартып алып кайта. Үгез фәлән таудан менә алмыйча торса, Нурулла абый килә дә, үгезне тугарып, йөкне бер үзе үр башына менгезеп куя. Аннан соң сап-сары тешләрен күрсәтеп, гыр-гыр итеп көлә. Әллә кешеләрнең көчсезлегеннән, әллә үгезнең зәгыйфлегеннән көлә, әллә кешеләрнең сөенүен күреп шатлана, аныкын аңламассың. Зур эш майтарганнан соң ул гел-гел шулай рәхәт көлә. Туң вакытта мәйет булса, кабер казырга иң беренче Нурулла абый килә. Өй күтәрәсе булса, иң беренче аңа йөгерәләр. Эшләгән өчен акча алмый ул. Ашатсалар аңа шул җитә. Тамагы тук булса, Нурулла абый рәсемле китап сорый. Рәсемле китап булмаса, значок яки медаль кирәк аңа. Ярылмый торган ботаклы утын түмәрләрен Нурулла ярыр әле дип калдыралар авылдашлар. Нурулла авылның бер очыннан икенче очына йөреп, шул муртайган түмәрләрне шәрдәкләп чыга.
Сугыш беткәннән соң аның күкрәгендә значоклар, медальләр хисапсыз күбәйде. Инде медаль кадар урын калмагач, ул кемдер бүләк иткән пилоткасына тезә башлады. Базар көннәрне Нурулла шул медальләрне, значокларны тагып урамга чыга, базарга бара. Бала-чагада кайбер олылар да Нуруллага: «Әлләлә, Нурулланың медальләре күп икән», диләр. Шуны ишетеп, Нурулла горур атлап, гыргылдап көлә-көлә, сөенә-сөенә китеп бара. Ярмөхәммәт йомышы белән Альбертларга кергән иде. Аның артыннан ук Нурулла күренде. Альберт баягына үртәү такмагы кычкырганын онытмаган икән. Кырын-кырын аралыкка кереп китте. «Кем бар анда?» – дип сорады Альбертның анасы бүлмәштән. Нурулла, синмени? Багана төпләрен казып бетердеңме?» Диде Нурулла. «Ашап аласыңмы, кулларыңны ю», – дип Мөхтәрәмә апа олы якка чыкты. «Асасы килми», – диде Нурулла. «Алайса чәй эчәрсең?» Нурулла абый җавап бирмәде, ул китап киштәсенә карап тора. Бераздан ул: «Менә тусысы матур кипат». Китап дип әйтә алмый ул сакау. «Бу кипат», – дип кабатлады да туктап калды. Ул бер кайчанда әйберне үзе сорап алмый. Бөтен авыл белә. Нурулла берәр нәрсәгә озак карап тора икән, эшләгәне өчен аңа шуны бирергә кирәк. «Ал, Нурулла, ал», – диде Мөхтәрәмә апа. Юк, Нурулла әйбергә кагылмый, хуҗалары үз куллары белән биргәнне көтә ул. Альберт олы якка чыкты да Нурулланың күзе төшкән китапны алып бирде. «Ал, Нурлый, ал», – диде Альберт. «Бу китап сиңа». Гомере буе чист тартылмаган тешләрен күрсәтеп көлде Нурулла. Китапны алгач, ул канатланып әйтте: «Мин тагы 2 багана кадырмын», – диде. Нурулла кош тоткандай рәсемле китапны куенына тыгып чыгып китте. «Балалар», – диде Мөхтәрәм апа, Нурулла чыгып киткәч. «Нурлый түгел, Нурулла, сезгә Нурулла абый. Ул сездән 10 яшькә олы. Кабат аны үртәмәгез, ярамый. Сабый бит ул бичара. Жүләр түгел, сабый». Шуннан соң Альберт аны бер кайчанда үртәмәде. Альберт чытлыкны олырак малайлар кыерсыта башласа, Нурулла аны гел яклый торган булып китте. Җиләккә барганда да, кузак ашарга йөргәндә дә, Ярмөхәммәт белән Альберт аны гел үзләренә ияртеп йөри башладылар. Чит авыл малайлары бәйләнә китсә, Нурулла бер генә кычкыра. Аның алып хәтле гәүдәсен күреп, малай-шалай гына түгел, олы агайлар да әйләнеп уза. «Жүләр түгел ул», – ди торган иде Айдаш баба да. «Жүләр түгел, 8 яшькә чаклы теле ачылмады аның. Кызамыктан шулай калды бичара». Сугыш беткәнче әле кич утырырга, махибәдәр түтиләргә Нуруллаларга җыелалар иде. Әнисенә ияреп Ярмөхәммәт тә аларга керә. Фронттагы хәлләр, әсирләр турында имеш-мимешләр йөри. Җеннәр, убырлылар турында әллә нинди куркыныч нәрсәләр сөйлиләр. Шуннан чират Нуруллага җитә. Сөйләшү үзлеп торганнан файдаланып, ул үз хыялын әйтә. «Минем шундый таныгым булсын ие. Утта янмый, су астыннан да йөри, һавада да оча торган». «Нишләр иең соң син ул танкы белән, Нурулла?» – дип сорый Хурлыгаян. «Мин ул танк белән сөрер ием, балык тотар ием». Алай икән, ди Хурлыгаян. Сөйләшү тагын сугышка күчә. Нурулла сөйләшкәннәрне игътибар белән тыңлый. Җай чыккач, тагын үзенекен сөйли. «Дөнья хушбуем булсын ие». «Нәрсәгә соң ул сиңа ул кадәр хушбуй, Нурулла?» – ди Хурлыгаян. «Көн сайын берне түрдәгә бирер ием», – ди Нурулла. «Ашытбаш Нурдидән әйтә инде», – дип аңлатып куйды Махибәдәр түти. Узган ел Мөхтәрәмәләргә утырмага килгән ие шул Нурдидә. Шуннан бирле өзми дә, куймый да, түрдә кайчан килә дип йөдәтә. Нурдидә исеме чыккач, Нурулланың йөзе яктырып китте. «Түрдәгә көн сайын бер шешә», – дип кабатлады Нурулла. «Үдемә көн сайын бер шешә». «Кая гына сибеп бетерерсең икән соң ул хушбуйны, Нурулла?» «Үдемә бетерәм». «Көндәме?» «Нигә алай күпләп сибәсең соң син аны, Нурулла?» «Мин аны хушбуйны чалбар төбенә сибәм». «Бәрәкәт, нигә анда түшеңә сип?» «Юк, мәсеттән чыкканда өерлеп җыгылгач, арттагылар миңа төшә». «Ай, бу Нурла гел хушбуй чыгарып җыри икән дияр ие». Кич утыручылар бар да көлде. Нурулла үзе дә көлә. Көлүне тагын сагыш алмаштырды. Кемгә үлем кәгазе килгән, кем яраланган икән. «Мин мәсет манарасын торгызып куям», – ди Нурулла.
Нигә торгызасың аны, Нурулла? Тәхмәт кагылмас миңа, дип тагын бер хыялын сөйли ул. Мәсет манарасын кискән, дәхмәт суккан аны, афәтне. Заманында манараны аударучыларның берсе Афәт Сәйфетдин булган. Сәйфетдиннең балалары җитәр-җитмәс туа башлаган. Халык шул бәхетсезлекне мәчет манарасын кисүдән күреп, аңа Афәт Сәйфетдин кушаматы таккан. Гел кешеләргә яхшылык эшләү аның хыялы, дип уйлады Ярмөхәммәт. Бала чакта башка килмәгән, менә инде Нурулла вафат булганга да 35 ел. Ярмөхәммәт хәзер генә төгәл аңлата алыр. Нурулла чыннан да жүләр булмаган мәкерсез бер михрибанлы зат. Гәүдәсе, яше олы булса да, акылы сабыйныкы кебек самими булганга, аны жүләр диләр микәнни? Абага сәскәсе ашыйм мин. Анысы нигә тагын? Күренми торган булам. Шуннан нишлисең инде? Сәтел Сапирны, Пәрхунны тал белән сугам. Ул кичне Нурулла бөтен дөньяда тәртип, гаделлек урнаштырып чыкты. Председатель Сабир белән Фәрхетдингә күбрәк эләкте. Ашытбаш Нурдидә озак көттермәде. Мал-туар абзарга кергәч, карлы-буранлы кышкы озын төннәр башлангач, Мәүлиха атлы дус кызы белән утырмага килде. Ул кыш буе шәл бәйләр. Кунак кызлары янына күрше кызлар, җегетләр керер. Бу утырманың үзенә күрә университет икәнен алар олыгайгач кына аңлар. Кич утырулар, аулагиләр алар яңадан яңа хәбәрләр чыганагыда, җыр бию урыны да, сәләт күрсәтү мәйданы да, мәхәббәт бөреләнә торган җирдә. Кем үткен телле, зирәк акыллы? Күрсәт сәләтеңне. Җырла, бие, уйна, көл, табышмак әйт, әкият сөйлә. Беренче кичне үк Нурулла кунак кызлар янына керде. «Уз әйдә, уз Нурулла», диде кызлар. Мөхтәрәм апа районга укытучылар җыелышына киткән, аулак. «Син кем белән йокларсың икән, Нурдидә?» дигән булды Мәүлиха. «Нурлый беләндер инде?» «Юк», диде Нурдидә. «Өйләнмичә йокламыйм». Ярмөхәммәт белән Альберт дәрес хәзерләп утыра иде. Малайлар аңлады. Кунак кызлары белән авыл кызлары Нурулланы шаяртырга алдан ук сөйләшеп куйганнар. «Өйләнсә, йоклыйсыңмы соң?» «Йоклыйм», диде Нурдидә. «Син, Нурлый, Нурдидәгә өйләнәсеңме?» Нурулланың сары тешләрен каплап торган иреннәре йырылып китте. «Һы!» диде ул. Кызлар көлә, Нурулла бәхетле. «Ахирәтләр», диде Мәүлиха. «Җегет алам диде, кыз барам диде. Никах укырга кирәк». Җен кызлары гына икән. Нурдидә белән Нурулланы бергә утыртып, никах укыган булып тамаша ясадылар. Нурулла әллә чынлап ышана, әллә кызларның күңеле булсын дип уенны кабул итә. Ни булса да, Нурулла шатлыгын яшерә алмый иде. Аның кыска җиңнәре, кыска балаклары, алагаем олы аяклары, бер туктаусыз иләмсез елмаюы башкаларга кызык күрәсең. Рәхәтләнәләр көлеп. Мәш киләләр, ду кубалар, никах укылып бетте. Кемдер иске шәлгә бәйләнгән төенчекне Нуруллага тоттырды. «Монысы Нурдидәнең бирнәсе, ал Нурлый». «Нурдидә», дип кычкырды Мәүлиха. «Иреңнән калма, бар, ирең кайда, син шунда, бәхетле яшәгез». Нурулла төенчекне тотып, икенче кулы белән ишек бавына ябышып, хатынының киенүен көтә. Киенеп беткәндә генә Нурдидә кәҗәләнә башлады. «Әйлә, булай ярамый. Бар, Нурлый, син анаңа кереп әйт, мунча ягып торсын, бәлеш салсын. Килен урлап кайтам диген, аннан соң мине кереп алырсың». Нурулла бер сүз дә әйтмичә, иләс-миләс атлап чыгып китте. Аның төенчек тотып, гөрес-мөрес атлап урамнан узганын кызлар тәрәзә аша карап, эшләрен ташлап, сәкедә тәгәри-тәгәри көлделәр. «Кешедән алай көләргә ярамый», диде Альберт. «Нурулла абый кешеләргә чынлап ышана бит ул». Бу сүзләр дөрләп янган учакка шаржлатып су сипкәндәй тәэсир итте. Кызлар бер юлы көлүдән туктады. Алар янә кул эшенә тотынды. Өй өчен уңайсыз тынлык басты. Түр тәрәзә каршында олы гәүдә узып капкадан керде. Озакламый ишек ачылып китте, төенчеген тоткан килеш Нурулла күренде. Ярмөхәммәт Нурулланың чырайыннан ук аңлап алды. Каһәр суккан шул төенчек белән кайтып кергәч, Нурулланың анасы аптырабрак кала. «Ни нәрсә ул, Нурулла?» дип сорый. Нурулла монда булган хәлләрне үзенчә аңлата башлый. «И Ходаем, тиле итәләр бит сине, улым, алар шаярта гына, нишләп Нурдидә сиңа чыксын?» дип, аяныч катыш үпкә белән усал шаярган кызларны да, улының бәхетсез язмышында сүгә-сүгә Нурулланы кире боргандыр. «Бар,
төенчекләрен кертеп бир оятсызларга, дигәндер. Хакыйкатьне аңлаган, каушаган, өмете киселгән Нурулланың сүзсез генә ишек катында бөкрәеп басып торуы үзәк өзгеч бер әрнү уята. Нурулланың бу кыяфәте: «Җә, нигә мине алдадыгыз? Нигә мине кимсеттегез? Мин бит аны чынлап сөям. Мин бит сезгә чынлап ышандым», дип кычкыра иде. Бер катлы Нурулла төенчекне ишек катындагы бәләкәй сәкегә куйды да сүзсез генә чыгып китте. Аның шәүләсе урам аша узып киткәч, Нурдидә әйтеп куйды: «Арттырыбрак ташладык, кызлар», – диде. Ярмөхәммәт дәфтәрен алып кайтырга кузгалды. Аулак өйнең рәте китте. Дөнья шулай рәхимсез инде ул. Сабыйларны, бер катлыларны шулай алдый. Нурулла чыннан да сабый. Аның бер кайчанда ялган сөйләгәне булмады. Алдыйсы килмәсә ул дәшми, әммә алдамый. Хәт әллә ниләр кылан, авызыннан бер сүз тартып ала алмыйсың. Кешегә зыян килерлек булса, дөресен дә сөйләмәс. Әле болытларга карар, әле җирдәге бөҗәкләрне күзәткән булыр, барыбер мәкерле кешегә кирәклесен әйтмәс. Кешене сатмас өчен шулай эшли ул. Шундый кеше жүләр буламыни? Нурулланың иң яраткан шөгыле үсмерләрнең мәчеттә репетиция ясаганын карап утыру. Бер төркем үсмер «Шик сакчысы» дигән спектакль әзерләргә булдылар. Репетиция вакытында клубта шырык-шырык көлеп Нурулла утыра. Репетициядан соң кәшәкәле уйнарга дип бергә боз өстенә төштеләр. Фәүзел әйтә: «Нурлый абый, син миңа шәп кәшәкә ясап бир әле», ди. «Бирмим», ди Нурулла. «Нигә? Альбертка ясагансың бит әле». «Син шпион, әшәке син», диде Нурулла. Яхшы рольләр уйнаучы артистлар барысы да кәшәкәле булды. Шпионны уйнаучы Фәүзел генә буш кул белән калды. Спектакль әзерләнеп бетте. Ләкин Нурулла абыйга спектакльне күрү насыйп булмады. Өмәгә баргач, агач ауган вакытта Нурулла абыйның иягенә эләгә. Әле анысына гына түзгән булыр иде. Агач аңсыз башына китереп ура. Нурулланың гәүдәсен чанага салып кайттылар. 5 чакрым каны агып кайткан. Сәхнәне бизәп ятканда кемдер: «Нурлыйны агач баскан!» дип кычкырды. Йөрәкләр жу итте. Үсмерләр дөньяларын онытып Нуруллаларга чапты. Әле үлмәгән иде. Салмак кына ыңгыраша. Ат белән күрше авылга больницага алып киттеләр. Юлда барганда жан биргән мәрхүм. Ул көнне спектакль куелмады. Үксеп-үксеп җылады малайлар. Каберне үсмерләр үзләре казыды. Түбән оч үсмерләре. Ар яктан да, югары очтан да килгәннәр иде. Күпме кешеләргә кабер казышкан Нурулланың үзен җирлиләр. Кабер туфрагын тигезләп өйгәч, агайлар тын гына таралды. Үсмерләр кабер тирәли җайлашып озак кына утырдылар. Ярмөхәммәт күп уйлар Нурулла турында. Кайта-кайта уйланыр. Жүләр булмаган бит ул Нурулла. Сафлык, бер катлы, ярдәмчел булу, мәкерсез, ышанучан булу жүләрлек саналырга тиеш микән нисең бу дөньяда? Нурулла дигән кеше алдашса, кешеләрне кыерсытса, аны жүләр димәсләр иде ихтимал. Хәмидулла. Сугыш бетте. Бихисап фаҗигале язмышлар. Җимерелгән гаиләләр, шатлыксыз узган балачак, ачлык, үлем, гариплек. Тән гариплеге бер хәл. Күпме рухны сындырды бу сугыш. Күпме изге гадәтләрне челпәрәмә китерде. Кешеләргә яңа гамсез гадәтләр өстәде. Матур-матур йолаларны кире кайтарып ала алмаслык итте каһәр суккан бу сугыш. Еллар узгач, үзе авылның Олпат агасы булгач, Ярмөхәммәт сугыш елларына туры килгән сабый чагын искә төшергәндә шулай уйлар. Сугышка кадәр Ярмай Урак авылы белән бүгенге 80нче еллар Ярмай Урак авылын чагыштырсаң, җир белән күк арасы. Аждаһатауга менеп бассаң, авыл үз урынында. Әмма үзгәрде табигать. Үзгәрде гадәтләр, ямсезлек ягына таба үзгәрде. Сугышка кадәр, сугыштан соң. Халык бай, 30нчы еллар кулагы көнләшерлек бай яши Ярмай халкы.
Кулакның нәрсәсе булган соң аның? 30-нчы елларда Себергә сөрелгәннәрнең малын санап карасаң, көлке. Бер аты, сыеры булса, кулак сыйфатында сөрелгән урта хәлле крестьян булып чыга. Йорты 2 катлы булса, кулак. Йорты биегрәк булса, кулак. Бүген карасаң ярмайларга, барысында да 6 пычмаклы таза йорт. Шәп абзарлар, 2шәр сыер асраучылар да бар, 20шәр башсарык, 2шәр мотоцикл, машина да машина. Табигать фәкыйрьләнә, ишегалды байый. Гасырлар буе камилләшкән йола гадәтләр нык саклана иде. Сугышка кадәр. Сугышка кадәр авылда ир белән хатынның аерылышуы түгел, аерылышу сүзенең үзе дә юк иде. Кияүгә чыккансың, тор, бала үрчет, гаиләңне ныгыт, ир тәрбия кыл. Өйләнгәнсең икән, нигез кыр, сәке тутырып бала үстер, балаларыңны һөнәргә өйрәт, кияүгә бир, башка чыгар. Сугышка кадәр ярты меңгә якын ир-ат арасында аракы эчкән кеше юк иде. Урамда авыз тутырып сүгенгән кеше булмады. Һәр нәрсәдә картлар, аксакаллар белән киңәшеп, олылар ни әйтер дип, картлардан шүрләбрәк, аларны хөрмәт итеп эш йөртәләр иде. Үсмерләр, җегет-җилән аксакаллар алдында авыз күтәреп сүз әйтмәс, акырып сөйләшмәс. Кара-каршы килгәндә, «Әссәламәгаләйкүм, Вафа абзый», «Ва галәйкүм әссәлам, Хәмидулла бабай» дип, картлар алдында бераз иелә төшеп сәлам биреш иде. Иң аянышы, хатын-кыз үзгәрде. Бөтен бәла, бөтен олы афәт хатын-кызның хәттин ашуында. Ирләр фронтка китеп беткәч, авылга баш булып хатыннар калды. Алар ат җигә, арбага 2 аягын аерып басып, чыбыркы булгап, дилбәгәне тотып, ирләрчә сүгенеп җибәрәләр. Бик авыр чакларда аракы да капкалый башлады солдаткалар. Бер карасаң кызык, икенче карасаң бәла. Тупасланды хатыннар. Тормыш авырлыгын алар әнә шулай әче сүгенеп җиңде. Ирләр кайтты, ә гадәт калды. Дилбәгәне хатыннар кире бирергә теләмәде. Ирләр дә кинәт үзгәрде. Фронтовик җегетләр аракы эчәргә өйрәнеп кайтты. Аракы эчү, берөзлексез 5 минут ата-ана, баба-бала катнашкан сүзләр белән сүгенү ирләр-үсмерләр, балалар арасында дәрәҗә санала башлады. Юмарт хатын төшенчәсе сугышка чаклы булмаган нәрсә. Ярмай авылы кебек итәгатьле, тәртипле авылда сугыш башланып 1-2 ел узуга юмарт хатыннар күбәеп китте. Урам сайын шундый юмарт хатын берәү. Ирсез бала табу, күп балалы хатыннарын айырып, бозылып йөрүләр гадәткә кереп бара. Бу хәлләр өчен авылның 3 мәхәлләсеннән калган бердән-бер указлы мулласы Шәрифҗан бик борчыла. Ашына-ашына вәгазь укый. Юк, бу үзгәрешне хәле китеп бара торган мулла гына тоя торган түгел иде шул. Шулай итеп авыл сугыштан соңгы авыр чорына кереп китте. Сугыштан исән кайткан ирләре, уллары шатлыгыннан ярмай озак гөрләде. Ятим калган балалар да, ирсез калган туллар да, бөтен улларын югалткан әбиләр дә бәхетлеләр өчен шатланды. Бөтенесе өчен уртак бәхет иде бу җиңү. Ләкин сугыш, агайлар тәнендәге җәрәхәтләр булып, елдан-ел үзен сиздерде. Җиләнеп бетмәс борын яралар әледән-әле ачыла торыр, сыкрый торыр. Ерак басуда көлтә җыйганда Альбертка да бәхет килде. Күрше Нәсимә: «Альберт, атаң кайтты!» дип әйтүгә, Альбертның көлтәсе төшеп китте. «Ярмый, әйдә!» дип Альберт авылга тымырылды. Ярмөхәммәт соңгы көлтәсен чүмәлә башына куйды да Альберт артыннан элдертте. Хәмидулла абый сугышның 1нче көненнән үк хәбәрсез югалган кеше кинәт кайтты да төште. Күк капусы ачылганда, нигә мин дә Альберт кебек әти исән кайтсын димәдем икән? Шушы онытылган теләк Ярмөхәммәтнең гомерлек үкенече булып калды. Хәмидулла абый кайткан көнне үк улына сугышка чаклы алган иске велосипедын көйләп бирде. Альберт белән Ярмөхәммәт велосипедта йөрергә бик тиз өйрәнделәр. Альберт бәхетле иде. Кабахәт сугыш атлаган сайын шул бәхеткә ямсыз чырайын күрсәтә башлады. Кара гаугалы йортлар артты. «Син, сволочь, мин фронтта синең өчен кан кыйганда себерелеп йөргәнсең» дип, Сөнгәт абый хатынын урамга алып чыгып кыйный. Бу хәл Сөнгәт абый эчеп кайткан сайын кабатлана. Шундый еш кабатлана, күршеләре дә, авыл халкы да бу гаугага, бу кыйнашка күнегеп бара. Шулай айлар, еллар буе кыйный торгач, бичара Гафифә түти саргаеп кибеп үлде. Югары Гыйльман да көн аралаш хатынын кыйный. «Түзәрең калмадымыни? 2 елга тәкать бирмәдемени сиңа Аллаң? Нигә өй эчендә генә хәл итмиләр икән алар үз эшләрен?
Халык күрсен дигәндәй ишек алдына урамга чыгып сугышалар. И замана, диде бер вакыт Бәдигал Җамал түти. Гыйльман хатынына ярый да инде. Аның үзенә таман. Гыйльман китеп ай узмады, лесник белән чуалды. Районнан килгән һәр вакилне Сабир шуңа кертә. Гафифә җаныкаем кызганыч. Бер гөнаһсыз сабый иде бит ул мәрхүмәкәем. Сөнгатдин сез генә харап итте. Сөнгәттәренең анасы Сарыдан үлде килен, Сарыдан дип йөргән була. Сарыдан анасының шул нәмәрсәсе. Сөнгат кыйнап үзәген имгәткәч, Сарыдан булыр ул. Альбертның күктән теләп алган бәхете дә озакка бармады. Атна 10 көн узуга, алар өендә дә кара көннәр башланды. Хәмидулла абыйны сугышка чаклы бик шаян булган диләр. Сугыштан бик холыксызланып кайтты. Мөхтәрәмә апа да кара кыелды, Альбертны да исәп басты. Сугышның мыскыллы көлүе үй җанҗалларында гына түгел икән. Имеш, Хәмидулла абый политический бүлектә хисапта тора ди. Әсир булган өчен аны атна сайын чакыртып сорау алалар икән. Ул районга киткәч, Альбертлар кан калтырап торалар. Сугышка чаклы Хәмидулла абый белән Мөхтәрәмә апа башлангычларны укыткан. Мөхтәрәмә апа әле дә булса укыта. Хәмидулла абый да сугыштан кайту белән укыта башлаган иде дә, эшеннән алып аны мәктәпкә ат караучы итеп куйдылар. Имеш, Фәрхун аның өстеннән язган. Пленда булган кеше совет мәктәбендә укытырга тиеш түгел. Бәдигал Җамал түти әйтә, барысы да Сабирҗан галәмәтләре хурлыгаен ахирәт, диде ул кич утырганда. Сугыш алдында Сабир белән Хәмидулла көндәш ие бит. Мөхтәрәмәне бүлешергә йөрделәр. Мөхтәрәмә Алабугага барып керде. Аның артыннан Хәмидулла да китте. Хәмидулланы алганнар. 8 аймы, 1 елмы укыгач, тегеләр өйләнешеп кайтты. Икесен дә сразу мәктәпкә укытучы итеп куйдылар. Хәмидулла мәктәп мөдире, Мөхтәрәмә укытучы. Сабирҗанның көнләшүдән эше актарылды. Хәмидулла яңа мәктәп салдырды, гөр килде авыл. Безнең мәктәп районында алдыңгы мәктәп булып китмәсме? Сабирҗан колхоз куштаны булып йөри. Җай чыгу белән Хәмидуллага төртелә. Тиз генә коммунистлыкка киреп алды да Сабирҗан тиз генә күтәрелә дә башлады. Урынга керде. Хәмидулла грамотный җыелышларда әледән-әле Сабирҗанга каршы әйтә. Хәмидулланың нәселен корытмасам, исемем Сабир булмасын дип әйтте бит заманында. 40-нчы елны Хәмидулланы солдат хезмәтенә алдылар. Күзенә тавык тизәге салып, Сабир хезмәттән калды. Нәшәлникләргә сарык биреп, ул солдатка алынмады. Сугыш башлангач, Хәмидулла хәбәрсез югалды. Сабир тагын күзенә тавык тизәге салган иде, бүнискә салып яткыздылар. Сугышка керми торган чәскә яздылар. Участник булып йөри, үзенең бер медале дә юк. Алабугада пленный немисләрнең паюгын урлап ашаганга аңар медаль түгел, өтөрмә кирәк. Аннары аны кайтарып, бурын биреп, колхозга председатель итеп куйдылар. Сугышның иң кызган чагында бу кайтып төште күкрәк киереп. Яраланмаганда шурты да юк, бурын белән калган диделәр. Алабугадан забот тыкмачы, шикәр чәй төяп кайтты ул Сабир. Аратасыннан чыгарылган айгыр күк беренче көннән үк солдаткаларны кысырыклый башлады. Хәмидуллаң күптән вафат инде, шикәр бирер идем, дип күпме ялынды ул Мөхтәрәмәгә. Юк, кер алмады ул Мөхтәрәмә куйнына. Шуннан бәйләнә башлады. Атлаган сайын комиссия китертә, өенә дә, мәктәпкә дә. Укрипләр җылы иде мискин Мөхтәрәмә бахыркай. Мәктәпкә утын китергә үгез бирмичә, кан җылатты ул аны. Балалар хет катып үлсен, Мөхтәрәмәгә үч итеп, мәктәпне утынсыз калдыра иде бит тәре. Ишенә чыдый алмагач, Хәмидулланың апасы Зәйтүнәгә бәйләнә башлады. Сәхинең үлгән хәбәре килмәс борын, Сабир Зәйтүнә тәрәзәсен чиертергә тотынды. Бәдигал Җамал түти көлә. Эй, Ходай каем, әдәм хуры итте аны Зәйтүнә. Мунча алдында иелеп бәпкәләргә җим булгата икән. Ат кузгалагы белән ат тизәгенә бераз кирпә салып изеп торганда, Сабир мөртәт салмыш баш белән сиздермичә килгәндә, Зәйтүнәнең артыннан тоткан. Зәйтүнә куркуыннан сискәнеп, чыпчык кытырса ябалыкка ташлана дигәндәй, алагаем каты итеп Сабирның яңак төбенә берне тондырган. Зәйтүнәне беләсең бит инде, тавышлы хатын, тотына бу дөньяга сүрән салырга. Ах, нәсел үгезе дуңгыз тәре, шул нәрсә кирәк булдымыни? Башкаларныкы гына җитмимени дип, разбой салып кычкыргач,
Сабир бакча артлатып, Зәйшәгә юынырга төшеп киткән. Мәңге онытмады Сабир Зәйтүнәнең бу эшен. Үзәгенә үтте чукынмыштары. Чабатасына ияреп кайткан арыш бөртекләре өчендә төрмәгә яптырам дип миен катырды. Хәмидулла кайткач тынып калган ие Сабир, укытучы Валия яклагачта кысылган ие. Хәзер тагын тотынды. Хәмидулланың күзендә ачырмыйлар теге куштаннар. Плинни дә плинни. Хәмидулла өстеннән Сабир гына яздырды аны. Теге Фәрхун Мокытның үз башына килә торган нәрсә түгел. Бу тарткалаш, нәсел нигез корытыш байтак елларга сузылды. Ике каршы якны да изрәтте, талкыды. Хәмидулланы кимсетер өчен Сабир бөтен көчен җикте. Оста өйрәтелгән этләр кебек куштаннар сыныкка сылтау табып Хәмидулланы талый торды. Ызгышкан чакларда алар «Плинни син, Хәмид, сатлыкҗан, син халык дошманы» дип Хәмидулланы җиңә. Шул сүзләрдән соң Хәмидулла абзый хокуксыз бер бәндәгә әверелә дә кала. Шигәләре калкып чыкканчы теш казнасын кысып дәшмичә генә кайтып китә. «Әһә-һә, телеңне аркылы тешләдеңме, Плинни?» дип арттан эреп кала куштаннар. Калдау җирдән бәрәңге бакчасы бүлеп биргәч, Хәмидулла кәнсәләргә китте. Сабирҗан сөйләшеп тә тормаган. «Сиңа калдаудан җир не положено» дип кычкырган. «Ни өчен?» ди Хәмидулла. «Потому что син пленный. Минем анам бар, хатыным, балам бар. Алар пленный түгел бит. Не положено и всё» дип Хәмидулланы кире борганнар. Ярмөхәммәт еллар узгач тел шартлатып куяр. Ничек түзгән Хәмидулла абзый бу изүгә? Барлы-юклы малларын уҗымга кермәс борын, Пүләвәй Хөрмәтулладан тоттыру, барысыннан да күбрәк итеп ясак түләтү, Хәмидулланың апасы Зәйтүнәне күрәләтә кыерсыту, хәтта гөнаһсыз бала Альбертны эзәрлекләү дисеңме? Камыл чабарга баргач, Фәрхун аның чалгысын текә ярдан тотып аткан иде. Түзә икән адәм. Фашист тоткынында да түздем, үзебезнекеләргә генә чыдармын дип әйткән Хәмидулла абзый Сабирга. Бу сүзне әйткәне өчен Хәмидулла абзый гомере буе үкенгәндер. Икенче көнне үк аны үзәккә, полет отделга чакырып алдылар. Безнекеләрне син фашистлар белән чагыштырып сөйләп йөрисең икән? Нәрсә? Совет колхозы җитәкчеләре сиңа фашистмыни? Әллә син безне күз алдында тотып әйттеңме? Пленга төшүең җитмәгән, монда кайтып контр сөйләп йөрисең. Бәлки син теге яктан шундый задание алып кайткансыңдыр дип, Хәмидулла абыйны бер атна тотып чыгардылар. Тора-бара белеме җитми дип, Мөхтәрәмә апаны да укытучылыктан алдылар. Фәрхун салган баштан мактанып сөйләп йөргән имеш. Мөхтәрәмәнең хан кызы кебек кулларына көрәк сәнәк тоттырдык әле дигән. Сабирның нигезен корытам, нәселен черетәм Хәмидулланың дигән сүзе ешарак ишетелә башлады. Юк, Хәмидулла нәселенең корырга исәбе юк иде ахрысы. Мөхтәрәмә икенче баласын тапты. Хәмидулла абый бу сөенечтән бөтен кайгыларын онытып, кая кушсалар шунда эшләп, алынган эшне җиренә җиткереп башкара. Алтын куллы Хәмидулла дип тикмәгә генә әйтмәгәннәрдер инде. Ул балта остасы да, тире иләүче дә, матур итеп олтан салучы да, умартачы, балыкчы, барысы да. Бер тапкыр сабан туе җыенына Мөхтәрәмә апа белән Хәмидулла абый гел балыктан гына аш әзерләп кунак сыйладылар. Балык шулпасы. Камырга тергән балык, балык шулпасы, камырга тергән балык, балык тәкәсе, табада куырылган балык, кабарга тызланган балык, элеп киптергән балык, нинди генә балык юганда. Барысы да үзебезнең Зәйшәдән тоткан балыклар. Хәмидулла абый йорт җирләрендә яңартып җибәрде, балаларының өс башларын да рәтләде. Хәмидулла тыкымы корырга түгел, җиргә нык басып, таза тормышта яшәргә исәпле иде. Вакыт шулай Зәйшә елгасыдай җай гына ага торды. Сабир белән Хәмидулла арасындагы низак сүрелә төште кебек. Ләкин бу сүрелү вакытлыча гына булган икән. Валия. Авыл үзенең яңа гадәтләре белән салмак кына яши. Бар да әйбәт шикелле.
Ләкин тулы бәхет өчен нидер җитми. Җиргә, туган туфракка хуҗа булыр өчен дистәләгән ирләр кайтты. Яңа буын үсеп килә. Таллык тулы яшь җилкенчәк, сугышка чаклы туган балалар үсмер җегет булып җитте. Әкренләп каралтылар да тернәкләнә. Шулай да нидер җитми авылга, кешеләргә, күңелгә нидер җитми. Аң түрендә юшкын урнашкан, елга тугайының бавырына урнашкан боз кебек, авыл кешесенең бәгырендә дә нидер бар. Аз-маз юангач, фронтовикларның байтагы бәхет эзләп читкә чыгып китте. Калганнары да паспорт булмаганга гына торып калды. Кайбер үткеннәре паспорты ние булмаса да авылдан качты. Еллар буе сагынып, авылына кайтырга ясканып яшәгән кеше ни өчен соң туган җирен ташлап китәргә мәҗбүр? Ачлыкмы аларны куа? Алай дисәң, бу халык ачлыкны күргән-белгән халык. Гомере буе ачлы-туклы булса да, туган җирен ташламаган халык утыра монда. Ни өчен җирдән бизә халык? Хәтта авылга нәфрәт сүзләре әйтәләр. Сәбәп нидә? Ярмөхәммәт элек бала чакта күңеле белән генә сизенә иде. Хәзер ул аның сәбәбен төгәл белә. Җирдән бизмәде халык. Халыкны җирдән биздерделәр. Авылдан, туфрактан түгел, кансыз, гаделсез, надан вәкилләрдән, үз мәнфәгатьләрен генә кайгыртучы җитәкчеләрдән качты халык. Сугыш беткәнгә байтак еллар уза торды, әмма халык өстенә салынган ясаклар гына җиңеләймәде. Налог артыннан налог. Налог артыннан недоимка. Недоимка артыннан заем компаниясе. Заемны түләрлек чамасы булмаганнарга да заем салалар. Заем түләп я ачтан үләргә тиеш кеше, яки түләми калганын авызыннан өзеп, еллар буе түли барырга тиеш. Заем түләр өчен, налог каплар өчен, хезмәт көне тутырыр өчен иңрәеп эшли халык. Өстендә чыбыркы. Бик күп булса, бер хезмәт көненә 100 грамм арыш. Шулар өстенә һәр даим клубка җыеп, «Без бәхетле!» дип кычкыралар. «Без бәхетле!» дип кычкырталар. Радиода шат җырлар яңгырый. Гәҗитләрдә авызлары ерык бәхетле кешеләрнең рәсемнәре чыга тора. Сыйыры булмаганнар фәкыйрь хисабында. Сыйыр булганнар җан саклый дөрес. Сугыш елларында, сугыштан соңгы 10 елда сыйыр асрау кебек батырлыкны теләсә кем эшли алмый иде. Юк җирдән курмы табырга, кышны кышлатырга, яз көне малны ачтан үтермәскә. Мал асрау, җан асрау. Бызау, бәпкә, мал карау тулысы белән сабыйлар җилкәсендә. Сабыйларның уйнар вакытлары, бәхетле балачагы әнә шул малларны карап узды. Ярмөхәммәтләр дә кәҗәләрен сатып, бар булган пособиеларын җыеп, тана бызау сатып алды. Бызауны ашатып, сыйыр итәр өчен Хурлыгаян да, Факиһә дә, Ярмөхәммәт тә бер караңгыдан икенче караңгыгача алны-ялны белмичә эшли. Мәктәпкә хәтле эш, мәктәптә уку, мәктәптән соң тагын эш. Ярмөхәммәт эш авырлыгыннан һичбер вакытта да зарланмады. Эш аның өчен яшәү. Аның ике өмете бар. Ул әтисенең хәбәрен көтә. Хурлыгаян ире турында Хәмидулладан әллә ничә тапкыр сораштырды, йөдәтеп бетерде шикелле. Сез бит бергә сугышка кергәнсез, Хисбуллам кайда калды соң дисә дә, бәхетсез хатын өметле сүз ишетә алмады. 41дә үк сугышка кирдек без, дип, Хәмидулла кырыкмаса кырык сөйләгәнен кабатларга мәҗбүр иде. Безнең полк кырылып бетә язды. Кырылып бетте инде. Үлмәгәне, яраланганнары пленга эләкте. Көненә 10-шар атака кайтара идек. Анда Хурлыгаян, мәхшәр, җәһәннәм бит. Хисбулла белән без гел янәшә булырга тырыша идек. Соңгысында немец башта һавадан туп кыйды. Аннары соң артиллерия белән дөньяны актарды. Баш калкытырга чама юк иде. Кем үлгән анда, кем исән, шайтан да белми. Шул актарылышта өстәгенә мина сызгырганын ишеттем. Бу минем башка гына төшә инде дип уйладым, калганын хәтерләмим. Аңыма килгәндә әйләнә тирәмдә фашистлар гына иде. Аякка баскач мин Хисбулланы бөтен концлагер буйлап эзләдем. Еллар буе лагердан лагерга күчкәндә дә гел сораштыра идем. Юк, Хисбулла пленда юк. Монысы хак Хурлыгаян. Үлгән хәбәре килмәгәч өмет бар. Әнә үлгән хәбәре килгәннәр дә кайтып төшкәлиләр. Аның икенче сөенече Валия. Ярмөхәммәттән дә бәхетле кеше дөньяда юктыр. Ул бәхетле. Чөнки көн саен ул укытучысы Валия белән очрашып тора. Буыннары ныгып җитмәгән үсмерләр иңрәеп печән чапканда, умырткалар, кабыргалар шытырдаганчы зәһәр салкыннарда урман кискәндә, нинди өметләр белән үзләрен юатканнардыр, билгесез.
Ә Ярмөхәммәтнең күз алдында һәр вакыт Валия көч-куәт биреп тора. Дөньяда ул яшәгәндә, бүген иртәгә Валияны күрү мөмкинлеге булганда, авыр эшне җиңеп була ул. Валия гәүдәсен ерактан күргәләгәндә дә, Ярмөхәммәт ләззәт упкынына төшеп киткәндәй була. Җәйге каникулларда Валия каядыр китеп торганда, Ярмөхәммәт һиндыба чәчәгенә карый. Чәчәк эченә уза, дөньясын онытып әкияти болыннарда йөри. Чәчәк алиһәсе белән алар татлы шәраб эчә-эчә әңгәмә корып утыралар. Бу дөньяда сөекле алиһә белән бер утырыр өчен 1000 җәза, 1000 авырлыкны җиңәргә риза ул. Җирне кар каплагач, чәчәкләр карастында калгач, Ярмөхәммәт озак кына сагышланып йөри. Кышның кыш буе үлем йокысына талган чәчәк алиһәсе турында уйлана. Чәчәк алиһәсен кыш буена Валия алмаштыра. Валия дәресендә утыру Ярмөхәммәт өчен чәчәк эчендә утыру белән бер. Дөньяда Валия яшәгәндә, дөнья ямьсез була аламыни? Шуңа күрә Ярмөхәммәт җәен дә, кышын да ел әйләнә бәхетле. Валия апа сине ярата, диде Альберт. Валия апа барыбызны да ярата, диде Ярмөхәммәт. Валия апа барыбызны да ярата, ә сине аеруча ярата, диде Альберт. Сер миндә генә ярмый. Шул сөйләшүдән соң Ярмөхәммәт Валиягә сынабрак карый башлады. Чыннан да, Валия аңа аеруча ягымлы елмая кебек тоелды. Икәүдән икәү генә калгалаган очракларда Валия, җае чыкса чыкмаса да, зәңгәр чәчәк турында сораштыра башлады. Үзе көлемсери. Серле бу елмаю Ярмөхәммәтнең тынычлыгын ала. Әйтерсең лә Валия барысын да белә. Әйтерсең лә Валия чәчәк эчендәге алиһәнең үзе. Сынар өчен генә чәчәк турысында сораштыра кебек. Валиянең көлемсерәгәнен Ярмөхәммәт шулай юрады. Белә Валия, чөнки ул үзе алиһә. Белә, ләкин ни өчендер теле яшерә. Дөрес эшли, диде Ярмөхәммәт үз алдына. Дөрес эшли. Ярмөхәммәт, бу мин, синең алиһәң дисә, бер дә кызык булмас иде. Валиянең елмаюында алар икесе генә белә торган сер бар. Бер көнне Ярмөхәммәт калама арба белән камыл тартып кайта иде. Зират кырында Валияны күреп туктады. Жан тиргә батып кайтканда Валияны очратасы килмәгән иде аның. Ләкин Валия аның тир-тузан каткан йөзенә игътибар итмәде дә шикелле. Күрмәмешкә салышты кебек. Ярмөхәммәт, диде Валия. Әнә зират буенда никадәр һидыба чәчәге. Действительно, алар бик матур икән. Ишендәге кызның исеме ничек әле? Онытылган. Алияме? Алиһә, диде Ярмөхәммәт. Алиһә. Алиха, дип кабатлады Валия. Син миңа шул алиһә турында сөйләрсең, яме? Ярмөхәммәт ярар дияргә дә өлгермәде, Валия ике учы белән аның битендәге тирне сөртте. Ярмөхәммәтнең җегетләрчә итеп үстерә башлаган чәчен сыйпады да мәктәп ягына атлады. Ярмөхәммәт упкынга төшеп китә язды. Ул ирексездән. Алиһә, диде дә арбасын тартып кайтып китте. Чыннан да, чәчәк алиһәсе турында сөйләргә уңай вакыт чыкты. Кышкы әче таңнан аларга Зәйтүнә түти килеп керде. Ярмөхәммәт, диде ул, без Голубинкага барабыз. Валия төнгә ялгыз калырга курка. Син аңа иптәшкә кунарга керерсең инде. Мин әйтәм, ир бала булган йортка җен ияләшми дим. Куркытып бетергәннәр аны әллә нинди албасты пәриләр белән. Җеннән түгел, хәзер бәндәләрдән куркырга кирәк димен. Син үскәнем оныта күрмә инде, җәме. Мин аңа әйтеп куйдым, син керәсең дидем. Әйдә хурлыгаян. Башкалар юлдадыр инде, алардан калырга ярамый. Хатыннар кабалана чыгып китте. Ярмөхәммәт абзарга кереп, маласларын караштырды, тизәкләрне бер кырга өеп, юеш тиресне сәнәк белән алып, коры салам таратып җибәрде. Сәндерәгә менеп, тилмереп мөгрәгән башмактанага 1-2 учма камыл ишеп төшерде. Аннан-моннан капкалап мәктәпкә йөгерде. Соңгы дәрес беткәч, Валия аңа: Ярмөхәммәт, сиңа Зәйтүнә апа әйттеме? Диде. Кил, озак торма. Малларга төнгелеккә камыл ташлап, Ярмөхәммәт Зәйтүнәләргә йөгерде. Капка келәсенә юри каты басып, капканы юри каты ябып, өйалды тактасына аяк каккан булып, юри дөбердәп ишек янына килде. Бу кеше керә, узарга рөхсәтме дигән сүз иде. Әйдә, Ярмөхәммәт, кер, дип Валия ишекне ачты. Только сразу капканы бикләп куй. Ярмөхәммәт җәһәт кенә капкага аркылы тәртәне салып килде. Валияны караңгы өйалдында көтеп тора иде. Тизрәк, диде Валия, суык кермәсен.
Ишекне ачуга аяк астыннан болыт булып салкын керде. Салкын болыт өйгә кергәч, кая барырга белми йөрде дә таралып эреп юкка чыкты. Өй эче җылы иде. Борынга тәмле ис бөркелде. Өстәлдә бер коштабак кыстыбый өелеп тора. Самавыр кәттә җегетләрдәй чәйнеген кырын салып, салмак сабыр гына эчтән генә әллә нинди матур дәртле, моңлы бер көй шыңшый иде. «Мактап кына йөрисең икән», — диде Валия. «Шишен». Ярмөхәммәт уңайсыз хәлдә калганлыгын сизде. Мәктәптә ул Валия күзенә туры карый ала иде. Монда әллә ничек. Аның бу халәтен Валия да тиз аңлады. «Тартынма, тартынма, сал өстеңне», — дип, Валия Ярмөхәммәтнең бишмәтен салдырып чөйгә элде. Валия чәй әзерләп, бүлмәч белән өстәл арасында йөргәндә, Ярмөхәммәт каш астыннан гына карап: «Бигрәк җиңел гәүдәле бу, Валия апа, күбәләк кебек. Мәктәптә өс киеме белән юан кебек күренә. Күлмәкчән алъяпкычтан әнә ничек, тал чыбыгыдай сыгылмалы. Җәй көне гел күлмәкчән йөрсә дә, былай нәзек сыман күренми иде. Пәлтә астында озак яшеренеп ятканга шулай матур булып күренәдер аның гәүдәсе», — дип уйлап куйды. «Җитеш», — диде Валия. «Кыстыбыйны үзем пешердем. Валлаһи менә. Зәйтүн апа өйрәтте. Ул миннән повар первого классы ясап бетерде инде. Мин бәлеш тә сала беләм, тукмач та кисә беләм. Башта кулымны кисәрмен дип курка идем, хәзер выжлатам гына». Ярмөхәммәтнең тарсынуы бетте. Чәй эчкән арада уку хәлләре турында да сүз булып алды. Аннан соң Валия фотоальбом чыгарды. Монысы әнием. Күченгәндә бомба астында калды. Бусы абыем. Абыем да сугышта үлде. Валия рәсемнәргә аңлатма биргәндә бөтенләй үзгәрде. Җитдиләнде, аны сагыш баскан кебек. Аның ерак-еракка, туган иленә, анасы, туганнары янына кайтып киткәнлеген Ярмөхәммәт сизде. Валиянең җисеме монда, күңеле туган илендә. «Монысы ирем», — диде ул. Рәсемнән хәрби кием кигән яшь кеше карап тора. «Виктор», — диде Валия. «Виктор». Әллә ул иренең рәсеменә дәште, әллә Ярмөхәммәт хәтерендә калсын дип, иренең исемен кабатлады, әллә сагынуының тышка бәреп чыгуы идеме, Валия тирән көрсенде дә Ярмөхәммәтне кочаклап: «Беләсеңме, Ярмөхәммәт», — диде. «Виктор да вафат». «Ничек?» — дип сораганын сизмәде дә Ярмөхәммәт. «Син бит аны һаман көтәсең. Бөтен кеше шулай ди. Ире кадровый офицер, шуңа күрә һаман кайтармыйлар икән диләр». Валия Ярмөхәммәтнең битен үз яңагына кысты да үксеп: «Юк, Ярмөхәммәт», — диде. «Викторның заставасы сугышның беренче сәгатендә үк юкка чыккан. Берсе дә исән калмый. Мин Фәрхуннар, Сабирлар бәйләнмәсен дип, ирем озакламый кайта дим». «Ә хатлар? Сиңа бит гел хат килеп тора». «Хатлар?» Валия кечкенә тартмадан бер уч хат алып сәкегә ташлады. «Бу хатларны мин үзем язып, районга баргач үземә сала идем. Укы, теләсәң». Валия өч почмаклы хатның берсен ачты да Ярмөхәммәткә сузды. Хат эче буш, ап-ак кагаз иде. «Булды, җитте», — диде Валия кинәт кенә. «Балавыз сыгып утырмыйбыз». Ул җәһәт кенә фотоальбомны, үзе язган буш хатларны җыеп куйды. «Ятарга вакыт» дип, тиз генә урын җәяргә тотынды. «Знаешь, Ярмөхәммәт, безнең өй тиз суына. Бревнолары картайган инде. Без сәкегә ятарбыз, җылы булыр. Мин стенага карап ятам, син миңа аркаңны терәрсең, ярый? Стена аша җен керә алмый, ә арка яктан син сакларсың, ярый?» Ярмөхәммәт көлде. «Шайтан керсенме монда? Җеннәр хәзер үзләре кешедән качып йөри. А мне нравится, что ты такой храбрый», — диде дә Валия утны сүндерде. Ишекләргә келә элде. Аркага арка терәшеп урынга яткач, Валия: «Ә хәзер һиндыба чәчәге турында сөйлә», — диде. «Нәрсәдән башларга икән инде?» дип, Ярмөхәммәт бераз дәшми ятты да, гомумән, чәчәкләр турындагы уен әйтергә булды. «Дөньяда 1000 төрле чәчәк бардыр. Кешеләр күзгә кереп торган иң ачык төслеләрен генә сайлый. Бакчаларда да, өйләрдә дә гел җете кызыл яраннар, баяр гөлләре үсә. Зур чәчәкләр, зур чәчәкле гөлләрне өзеп, чүлмәккә утырта халык. Кешеләр күрми торган чәчәкләр дә була. Күрсәләр дә игътибар бирмичә яннарыннан узып китә торган мискин чәчәкләр дә бар. Күрәләр аларны кешеләр. Күңел күзе белән генә карамыйча узалар. Юл буенда зәңгәр чәчәкләр бихисап. Аларны күрүче дә юк. Күгәрчен күзе дигән чәчәкнең дөньяда барлыгын белмәүчеләр дә күп.
Шундый чәчәк бармы? Бар. Ул чәчәкне берәү дә күрми торгандыр. Күгәрчен күзе ул борчак чаклы гына. Борчактан да бәләкәй булыр әле. Үзе нәкъ күгәрчен күзенә охшаган. Күгәрченнең күзе нинди буласың? Күгәрченнең күзе күгәрчен чәчәгенә охшаган. Валия көлде. Ярмөхәммәт тә көлде. Кызыл ясмыкка охшаган күгәрченнең күзе. Юк, кызыл ук түгел. Матур алсу, уртасы зәңгәр су. Кешеләр мәшәкатьләр белән каядыр ашыга, кайгы, авыр эш баскан кешенең күзенә күгәрчен күзе чалынамыни? Шатлыктан шашканнар, туктап, Һиндыбага карап торамыни? Меңләгән, миллионлаган бәндәләр шул матурлыкны күрми уза. Шулай игътибардан читтә калганнарына бу чәчәкләр бик кимсенәләрдер. Ләкин бер кайчанда, менә мине күрегез, менә мин нинди матур дип күзгә бәрелмиләр. Алар чыннан да бик матур. Караган сайын карыйсы килә ул кичкенә чәчәкләргә. Ярмөхәммәт гел бер төрле тавыш белән сөйли дә сөйли. Сөйләми ул, ишеттереп уйлый. Валия аның уйларын укый бара. Яшьли олылар төсе иңгән, сабыйлыктан кинәт баликлыкка күчкән, олылар эшли алмаслык авыр эш эшләп, атлау рәвешендә дә олылык күренә торган бу үсмернең башында әнә нинди уйлар кайнаша икән. Валия укытучы түгел бу юлы. Бу кичтә Ярмөхәммәт аның остазы. Ачлык, ялаңачлык мөхитендә кеше күрмәгән гүзәллекне күрергә, дөньяны аңларга, күнегелгән төшенчәләргә, күз күнеккән нәрсәләргә яңача карарга Валияне үсмер өйрәтә түгелме соң? Караңгы шомлы төндә сәер серле тавыш белән могҗизалар кешесе чәчәкләр турында сөйли. Валия чыннан да үзеннән олы кеше янында яткандай хис итте. Ул үзе дә сизмәстән аркасына борылды. Ярмөхәммәт тә түшәмгә карап ята иде. Бираздан 200 борынга борын килде. Ярмөхәммәт Валиянең күз алмаларына бакты. Тәрәзә аша кергән сыек яктылык үз эшен эшләде. Валиянең күзләре Алиһә күзләренә әверелде. Ярмөхәммәт янәшәдә ятучы хатынның чып-чын үз Алиһәсе икәненә инанды. Һич тарсынмыйча борын өчен Алиһә борынына тигезде. Алиһәнең күз алмалары зурайганнан-зурая барып, Ярмөхәммәтне үз эченә ала башлады. Алиһә үзе Ярмөхәммәтнең эшкә керүен тели иде. «Алиһә», диде Ярмөхәммәт. «Алай әйтмә», диде Алиһә. «Алиһәм диген, миңа шулай рәхәт». «Алиһәм», диде Ярмөхәммәт. «Ашыкма, сабыр гына», диде Алиһә. Чәчәк эчендә бөтен бер гомер кичерде ул. Булса да булыр икән могҗиза. Булса да булыр икән рәхәтлек. Бөтен дөньяда икәүдән икәү генә. Атналар, айлар узды кебек, еллар үтте, алар вакытны югалтты. Алар чынбарлыкны онытты. Алар мәддә булудан туктады. Алар бардан юк булды. Бәлки алар бардан да баррактыр. Әнә шундый уй Ярмөхәммәтне чынбарлыкка кайтара башлады. Дөрес, алар бардан да баррак. Торырга кирәк, ашыгырга кирәк, эшләр күп, малларны карыйсы бар. «Ашыкма», дигән өн ишетелде. Ярмөхәммәт шул өнне ишеткән сайын әллә ничә тапкыр бардан юк булды. Янә йокы сихренә уранды. Соңгысында ул авырлыгын юалтып, чиксез бушлыкка чумды. Бушлыкта очу бик озакка сузылды. Аска таба оча торгач, Ярмөхәммәт бутала башлады. Әллә ул аска төшә, әллә өскә оча, билгесез. Шулай бихисап озак оча торгач, аның күңеленә шым инде. Мәңге шулай очмас бит инде, бушлыкның кайчанда булса төбенә җитәрдер. Шушы шымнан куркып ул кычкырырга теләде. Ләкин тавышы чыкмады. Бары тик ыңгырашу гына ишетелде. Куркудан ыңгыраштымы ул, әллә очу рәхәтеннән шулай ыңгырашу катыш ләззәт авызы чыгарды? Бушлык төбенә килеп бәрелде дигәндә генә, ул үз тавышына үзе уянып китте. Башта аңламыйча торды. Кай җирдә соң ул? Өнендәме, төшендәме, әллә һаман чәчәк эчендәме? Аның бите җылы, йомшак нәфислеккә терәлгән. Бу Валиянең ярым ачык күкрәге иде. Валия бер кулын Ярмөхәммәтнең муены астына куеп, икенчесен аның биленә салып изрәп йоклый. Тышта таң атып беткән, Ярмөхәммәт шунда гына чынбарлыкка әйләнеп кайтканлыгын аңлады. Абзарны чистартырга, малларга ашарга эчәргә салырга кирәк дип, ул ипләп кенә Валия куеныннан чыгарга теләп, билендә ихтыярсыз яткан кулны алып куйды. Валия йокы аралаш нидер әйтте дә, ике кулы белән Ярмөхәммәтне кочаклап күкрәгенә кысты. Мәңге кузгалмас иде ул шушы урыннан.
мәңге чыкмас иде ул Валия куеныннан. Ярамый. Эш бар, уку бар, маллар бар. Ярмөхәммәтнең иреннәре ирексездән Валиянең күкрәгенә батып керде. Валия уянды. Ярмөхәммәт ләззәтле беләкләр куллыгыннан иреккә чыкты. Уже светло, диде Валия. Аннан соң берни булмагандай. Знаешь, Ярмөхәммәт, мин төшемдә синең белән чәчәк эчендә йөрдем, диде. Мин дә, дип әйтмәкче иде Ярмөхәммәт, тыелып калды. Словно без синең белән мәңгегә чәчәк эчендә икән. Бер төшне ике кеше бер юлы күрә микәнни? Гаҗәп. Мин дә шуларны ук күрдем бит, дип уйлады Ярмөхәммәт. Бәлки бу төш түгелдер? Зәйтүнә апаны тагын глубинкага җибәрделәр. Глубинка икмәге беткәч, әле урман кисәргә, әле кәнсәләрдә төнге дежур торырга, чираттан килгән төнге көтүгә йөреттеләр Зәйтүнә апаны. Бу җәй килгәндә Ярмөхәммәткә тәмам җегетләр төсе кунды. Тавышы калынайды, ул сөйләшкәндә күрше-күлән. Әстәгъфируллаһ, әллә нинди ир зат кергән дип торам. Гел җегет булгансың син, агай, дип еш кабатлыйлар. Ярмөхәммәт анасыннан яшереп-пысырып кына бабасының сакал пәкесе белән кырына да башлады. Иртә таңнан өй эшләре белән бетерелә халык. Аннан мал туарын карый, сыер сава, көтү куа, тавык ашата, урак ура, утын кисә. Тагын өйгә кайта, тагын каралты кура тирәсендә зык куба. Районнан һәр атнаны вәкил килә. Бәрәңге агенты, заем агенты, Недаемка агенты, страховой агенты, хәтта кысырлык буенча да акча җыярга агент килә. Аулак өйләрдә, кичке уеннарда, утырма кичәләрендә әнә шул мәшәкатьләрдән онытылырга тырыша халык. Шуңа күрә иң авыр елларда халык күбрәк күңел ачкан, ешрак шаярган күрәсең. Ярмөхәммәт буларның барысында үз башыннан кичергән кеше буларак, тук-мул тормышта яшәгәндә сәерсенеп уйланыр. Ач, ялангач, ятим чакта кешеләр михырбанлырак, бер-беренә ярдәмлерәк булган икән. Тук-мул тормышта зарланучылар күбрәк. Имәнгеч бер мантык логика барлыкка килә. Димәк, тук тормыш кешене бозагына. Укытучы Валия кызык кеше булып чыкты ул. Башка укытучылар, читтән килгәннәре дә, мондагылары да укыту, дәфтәр караудан гайре авыл тормышына катнашуны хупламыйлар кебек. Ә Валиягә бөтен нәрсә кирәк. Аулак өйләрдә, кичке уеннарда, утырмаларда барысы да кирәк. Ярмөхәммәт 40-тан узган кеше. Комсомольская правдада Валентина Галай язган мәкаләне укып шаккатыр. Тылда күргәннәрем исемле бу язмада Валиянең сүзләрен, уйларын укып, Ярмөхәммәт ярмай халкын тагын бер тапкыр олылар. Бу нинди кешеләр икән татарлар? Җеннәре өзелгәнче эшләп, авыр эштән кайталар да, җеннәре өзелгәнче үз ихаталарындагы авыр эшкә тотыналар. Аннан соң кичке уенга төшеп, җирне селкетерлек итеп бииләр. Урамнарны яңгыратып җырлыйлар. Әйтерсең лә дөньяда сугыш та булмаган. Әйтерсең лә аларның бер бөртек кайгылары да юк һәм булмаячак та. Гаҗәп батыр, искиткеч матур халык яши Ярмай урак авылында. Әлбәттә шулайдыр. Әмма Ярмай халкы үзе генә белә иде ул авырлыкларның ни икәнен. Кайгысын яшерер өчен көлә иде халык. Бәгыре өзелгәнен күрше күрмәсен дип, шаян такмаклар чыгара иде халык. Яшәү белән үлем арасында җылау ярдәм итми. Кире чыкмас тарлавыкларга кергәннәр өчен зарлануның кирәге юк. Кычкырып көләргә генә, елмаеп үләргә генә кала. Бу халык шулай яратылган күрәсең. Алар көлә кызыктан түгелдер, бәлки аянычтан көләдер. Кем белә, бәлки бу кешеләр үз тәкъдирләренең әче булуыннан шулай әче итеп көлә торганнардыр. Ихтимал. Өрәк. Әнә шундый авыр тормышта, әче язмышта яшәгәндә, бөтен кеше теленә керерлек бер яңалык кирәк. Гадәттән тыш бер вакыйга кеше ышанмаслык могҗиза теләй күңел.
Койрыклы йолдызмы, җир тетрәүме, фаҗигале берәр вакыйгамы, ни дә булса кирәк. Андый вакыйга булмаса, кешеләр аны үзләре уйлап чыгара. Сугыш күптән инде бетте. Кайтасылар кайтты, хәбәрсез югалганнар хәсрәте дә урамнан өйләргә кереп посты. Хәзер гел бертөсле авыр тормыш башланды. Рәхимсез көрәш, яшәү өчен көрәш кенә торып калды. Эшнең очы-кырые күренми, кыен хезмәтнең бетәсе дә юк. Бичара колхозчының атнага бер ялы булмас, айга бер якшәмбесе булмас. Дистәләрчә еллар буе алны-ялны белмичә, шифаханә, курортларны күрмичә иңрәеп эшләр бу халык. Ә күңел үзгәреш тели, һич югында хәбәр көтә. Әнә шундый чакта бер хәбәр ярмай халкын тетрәндерде. Имеш асылынып үлгән Халисәләрнең ташландык өенә җеннәр ияләнгән. Кайсыдыр сөйли, имеш Халисә белән Вәсиләнең өрәкләре кайткан. Ул өрәкләрне күрүчеләр дә, өрәкләрнең җылаганын ишетүчеләр дә булган. Кем күргән, кем ишеткән, төгәл генә әйтеп бирүче булмады. 2-3 көн узуга тагын шомлы сөйләшүләр башланды. Халисәләр өе эченнән үксеп җылаган тавыш ишетелгәнлеге турында түбән оч халкы чынлап сөйли. Бер генә кеше түгел, бик күп кеше ишеткән. Хәтта өрәкләрнең илаулаганнары аръякка хәтле яңгырап торган имеш. Авылда гел шул турыда гына сөйлиләр. Кич утырганда да Халисә белән Вәсилә өрәгенә әйләнәләр дә кайталар, әйләнәләр дә кайталар. Бәйләү-бәйләүче кызлар шүрләп тәрәзә янына утырмый. Сәке йөзле генә мич катына шуыша. Кайтмый калган мал эзләүчеләр Халисәләр нигезен әллә каян урап үтә торган булды. Ярмөхәммәт байтак вакыт бу хәбәргә ышанмыйча, курыкканга куш, койрыгы белән 5 дип игътибар итмәде. Бер көнне кич Факиһә чәчен башын туздырып, күзләрен акайтып кайтты да, сулышына, сүзләренә кабына-кабына сөйләргә тотынды. «Әнкәй, өрәкләр җылаганны ишеттек, әле яңа гына». «Соңга калып йөрмәссең», диде хурлыгаян кырыс кына. «Матри кызый, кабат болай соң кайтсаң, өрәгеңне күрсәтермен мин сиңа». «Әнкәй», диде Факиһә әнисенә йылышып, «котларым калмады, илаулый, аннары чырр итеп кычкыра». Кыз кыркын куркак та, аттыручан да була дип, Ярмөхәммәт тынычлап йокыга китте. Әмма икенче көнне өрәкләр турында Рәүф әйткәч, ул ышана язды. «Төнлә урманнан бәрән себеркесе күтәреп кайта идем», диде Рәүф. Халисәләр өе турыннан үткәндә, Ярмөхәммәт Рәүфкә карады. Рәүфнең күзләре чынын әйтә иде. Халисәләр турыннан үткәндә җылаган тавыш ишетелде. «Җылый малай, валлаһи!» Рәүф үзе ишеткән тавышка охшатырга тырышып сөйли. Харап иттеләр, яшьли гүргә керттеләр», дип җылый. «Мин томырылдым гына, ничек кайтканымны да сизмәдем». Карар нык булды. Бүген төнлә өчәү, Рәүф, Галимхан, Ярмөхәммәт өрәкне сагаларга барачаклар. Кичке уен таралгач, гармон җыр тавышлары тынгач, капка келәләре шалтырамый башлагач, иш шәүлә шыпырт кына түбән очка төшеп китте. Халисәләр каралты курасына каршы якта карт тупыл бар. Шәүләләр тупыл кәүсәсенә посты. Тирә-якта чикерткәләр ярыша, буада бакалар чурлый. Малайлар күзләре бүлтәеп чыгарда итеп, кара кучкыл йортка карый. Бигрәк шымлы куркыныч иде бу йорт. Чикерткәләр дә бакалар да тынды, ләкин шымлы өй ягыннан шылт иткән тавыш та ишетелмәде. Икенче әтәч кычкыргач, өрәк сагалаучылар кайтып китте. Берничә көн узды. Өрәк шаукымы тына төште. Инде онытылды дигәндә генә авыл тагын гыш килде. Өрәк тагын төн уртасында җылаган. Бу юлы бала-чага белән хатын-кызлар гына түгел, дөнья күргән олы-олы агайлар да пошаманга калды. Ләкин өрәк янына барырга, өрәк сагаларга берсе дә алынмады. «Юк-бар белән башны катырмагыз әле», диделәр. Эш күрше пыскын булып, тагын өрәк сагаларга китте. Тагын алар карт тупылга сыенды. Ышанычлы иде бу карт тупыл. Үзе юан, үзе куе яфраклы. Авыл дөм караңгыда. Төнлә кешеләр йоклый, җеннәр уяна. Котлары табан астында булса да, үсмерләрдә сунарчылык дәрте кытыклана. Шул чак 3 дус ышып куырылып килде. Ирексездән алар бер-беренә йылышты, ташландык өй эчендә нидер дөбердәде. Шул ук мәлне җан ишеткеч чинау, авыртудан үзгәләнеп кычкырган аваз ишетелде. Бу хатын-кыз тавышы иде. Аннан соң пырхылдаган, ырлаган, мыраулаган авазлар караңгылыкны ярды. «Мачылар», дип үз-үзен юаткан булды Галимхан. «Тссс», дип Ярмөхәммәт Галимханның беләген тотты.
Ташландык ишек алдында ак шәүлә күренде. Шәүлә бер урында бөтерелеп алды да өйгә кереп китте. Сагалаучыларның йөрәкләре кайнар куыкка эләккән күбәләк кебек леперди, йөрәк бугазга кадәр менгән диярсең. «Ишек кадакланган!» – диде Рәүф. Аның кадакланган ишектән уза алгач, бу чыннан да өрәк дип әйтергә теләгәнен дуслар аңлады. Шул чак өй эченнән ыңгырашканга охшаш җылау ишетелде. Җылау илаулауга күчте. Илаулап бер хатын-кыз үкси. Бу сагалаучыларга Халисә тавышы сыман тоелды. Тик берсенең дә авыз ачып сүз әйтергә гайрәте җитмәде. Бу тавыштан бала йоннары кабара, чәчләр чымырдап үрә тора. Әрвах тавышы тауларга бәрелде, урамнар буйлап авылга таралды. Хараплар иттеләр, яшьли гүргә керттеләр. Шик калмады, бу Халисә мәрхүмә тавышы. Илаулау артыннан кызганыч җыр җырлагандай аермачык булып сүзләр ишетелә башлады. «Сөйләгез, кешеләргә сөйләгез, мине яшьли харап иттеләр, ай!» «Әйдәгез ишек алдына», – диде Ярмөхәммәт. «Якыннан карыйбыз». «Зәхмәте кагылса», – диде Рәүф. Ярмөхәммәт белән Галимхан кузгалгач, Рәүф тә кыяр-кыймас аларга иярде. Кыйшайган капканы этеп, Ярмөхәммәт ишек алдына керде. Капка тавышы ишетелүгә җылау туктады. Җегетләр өчесе дә бергә йылышып, капка янында калды. «Һей!» – дип кычкырды Ярмөхәммәт. «Һей! Кем сине харап итте? Халисә өрәге! Кем сине вакытсыз гүргә кертте? Әйт!» Идән җавап ишетелмәде. Кемдер ишеттермәскә тырышып, өйалды идәне буйлап йөри сыман. «Гөнаһсыз Халисә өрәге! Әйт, кем сине харап итте? Без монда өчәү, курыкма! Без сиңа тимибез, чык, Халисә!» Җавап булмады. «Әйдәгез эчкә керәбез», – диде Ярмөхәммәт. Шулай әйтеп тә бетермәде, өй ишеге ачылып китте. Баскыч өстендә ап-ак кәфенле чандыр өрәк пәйда булды. Үсмерләр бар белгәннәрен укый башладылар. «Кыл Аллаһы», – диде Галимхан. «Раббана атина», – ди Рәүф. Ярмөхәммәт тагын кычкырды. «Кем сине харап итте?» Өрәк арт бакчага атылды. Алабута баскан сукмак буйлап ул ындыр артына таба элдерде. Сагалаучылар бәрәңге бакчасына атылып чыкты. Алар мыштырдаганчы өрәк бакча башына җитте. Җәһәт кенә читәнне сикереп узды, бәпкә саклый торган чирәмлек аркылы йөгереп зиратка кереп китте. Өрәк куучылар чирәмлекнең яртысына җиткәч туктадылар. «Берсе шаярта», – диде Ярмөхәммәт. Шулай да өрәкне эзәрлекләп зиратка керергә кирәк димәде. Шаяртуын шаяртадыр, әмма мондый шаярту өчен ат башы чаклы йөрәк кирәк. Олы кеше бу эш белән шөгыльләнмәс, балачага куркыр. Ә кем соң бу өрәк? Бу сорау җавапсыз калды. Икенче көнне бу вакыйганы бөтен авыл тәмләп, тәфсилләп, әле Рәүфтән, әле Галимханнан сөйләтә башлады. Бары тик Ярмөхәммәтнең генә сөйләргә кыстамадылар. Кыстый башласалар, ул юк белән башка тормагыз сана дигәндәй кул селтәп китә. Өрәк турындагы хәбәр өреп кабарта торган шар кебек зурайды. Зурая торгач, имеш-мимешләр чынга әйләнде. «Җәй беткәнче төн уртасында килегез, шунда мине кем харап иткәнен әйтермен» дигән өрәк. Имеш өрәк өч җегеткә үтерүче турында җентекләп сөйләгән, хәтта исемен әйткән. Булганды халык, булгатты халык. Кырыкмаса кырык төрле итеп сөйләделәр. Өрәк сагалаучылар үзләреннән чыкмаган сүзләрнең чын хакыйкатькә әйләнүен күреп шаккаттылар. Шаккаттылар да дәшмәс булдылар. Өрәк дулкыны тынычлана төшкәч, Ярмөхәммәт дусларына әйтте. «Теге арвах килми калмас, җегетләр», – диде. Аның бу сүзләреннән дуслары шуны аңлады. «Әйдәгез, тагын сагалап карыйк» дигән мәгънә ята иде Ярмөхәммәтнең тел төбендә. 2 төн сагалаганнан соң, 3-нчесендә өрәк тагын килде. Ләкин бакча артыннан түгел, тау ягыннан. Бу өрәк ак кәфен бөркәнмәгән, җир белән караңгылык белән бер төстә иде. Җегетләр аны мыштавыннан гына шәйләп алдылар. Кара өрәк ишек алдына үтте. Ярмөхәммәт җегетләргә ишарә ясады. Алар өчесе дә шыпырт кына җимерек йорт кыймасына барып сыенды. Эчке якта кара өрәк көчәнә-көчәнә мышный-мышный нидер эшли иде. Өрәккә иелүе кыен, бүксәсе комачаулый ахрысы дип уйлады Ярмөхәммәт. Бульт-бульт итеп шешәдән сыеклык аккан тавыш ишетелде. «Керосин», – диде Галимхан. Шырпы кабы кыштырдаганы колакка керде, борынга керосин исе килеп бәрелде.
Ут төртә бит бу мәлгун дигән уй чәнчеде Ярмөхәммәтнең миен. Янәшәдә генә башка йортлар, бөтен авылны себереп китәчәк бит янгын. Кара өрәк шырпы сыздым дигәндә генә Ярмөхәммәт «Тукта!» дип кычкырды. Алар өчесе дә ишек алдына кергәндә, кара өрәк кыргый мәчедәй алабута арасына сикерде. Тирән кар ярып баручы поши сыман ул хырылдап сулыш ала-ала кытырып үскән алабута урманы аша тау ягына таба китте. Дөм караңгылык кара өрәкне тиз йотты. Кем булыр ул дип уйлый өчесе дә. Мышнавы Фәрхунныкына охшаган, диде Рәүф. Бу турыда картларга сөйләгәч, бот чабып сызгырып куйдылар. Менә син агай, Төн уртасында кычкырып янасы булганбыз икән. Кайсы җен ишергәне булыр икән ул? Бу яңалыкны да төрлечә юрадылар. Өрәкләрне качырыр өчен кемдер ятим өйгә ут төртергә булган. Бер карауга бу яхшы ният. Балалар куркытып тормасын ул шомлы өй янәсе. Икенче караганда ут төртергә азапланучыны эттән алып эткә салып сүктеләр. Ут элгән булса, Халисәләр өе бер үзе генә янмас иде. Ярты урамны алып китәр иде. Нияте яхшы булгач, ут төртүче ни өчен соң өрәк сагалаучылардан качып киткән? Икенче көнне Ярмөхәммәт Фәрхунны очратырга теләп юри урамда йөрде. Фәрхун кәнсәләрдән кайтып килә иде. Сиздермәскә тырышып, Ярмөхәммәт аның өс башына карады. Ул бу күренмәде. Фәрхун узып китү белән Ярмөхәммәт артына борылды. Фәрхунның чалбар төбен, балак артын сырлан сырган, ике баш тигәнәк тә бар иде. Хәер, басуда йөргән кешеләрнең барысында да тигәнәк буладыр инде ул, дип уйлады Ярмөхәммәт. Бу өрәк мәсьәләсендә хатыннар Шәриф муллага да барып карадылар. Хай балалар, әрвахлар рухына Коръән укытырга кирәк. Изге айда әрвах иясенең рухына атап корбан чалыш кирәк. Бигрәк тә Халисә мәрхүмәнең үлеменә сәбәпче адәмнең корбан чалышы, Коръән чыгарышы кирәк, дигән мулла абзый. Корбан аена бик ерак иде шул. Ятим йортны өрәкләрдән саклар өчен өй борынча чиратлап шакылдавык белән каравыл йөрергә кушылды. Шакылдавыклы каравылчылар йөрсә дә, өрәк сагалаучы үсмерләр үз белдекләре белән ак өрәкне байтак ауладылар. Ярмөхәммәт урам як капканы, Рәүф белән Галимхан арт бакча сукмагында өрәкнең зиратка чигенү юлын сакларга булды. Аларның тырышуы, йокысыз төннәр үткәрүе файдасызга китте. Ак өрәк кабат килмәде. Каравылчылар булмаганда да ташландык өйдән өрәк тавышы яңадан ишетелмәде. Кайырылып ачылган өй ишеген, урам як капканы кемдер юан озын кадаклар белән кадаклап куйды. Өрәк шаукымы бетте. Ул җәй шулай узды.